Миргазиян Юнус. Тызлы жел. Укый Илнур Закиров. Беренче бүлек. Тәнәфес бетер алдыннан гына лекция сөйләячәк профессорның университетка килмәгәнлеген әйттеләр. Бу соңгы лекция иде. Без йөгерешеп аудиторияга кердек тә, конспектларыбызны җыеп ишеккә ташландык. Иң алдан чыгучы студент кинәт артка чигенде. Ачылган ишектән аудиторияга безгә таныш булмаган өлкән яшьтәге бер кеше керде. Бу 13нче аудиториямы? Әйе, 13нче. Ләкин кызганычка каршы безгә профессор Федотов керергә тиеш иде. Алдан чыгучы студент ят кешене урап үтеп ишек тоткасына үрелде. Коллега Федотовны больницага салдылар. Көнбатыш Европа әдәбияты курсын бүгеннән башлап мин укыячакмын. Без бу кешенең ялгыш керүенә өметләнеп, тагын бер тын көтеп тордык та, теләр-теләмәс кенә урыннарыбызга таралдык. Яңа укытучының гаебен табасы килә иде. Шунлыктанмы, беренче карауда ук аның әллә ничә кимчелеген күреп алдык. Укытучы өстендәге костюм алама ук булмаса да, студентларга лекция укыганда киярлек түгел иде. Укытучының башы чамасы зур, муены нечкә. Тузгып беткән ак чәчләре парикмахерны сагынып саргая башлаган шикелле күренә иде. Яңа укытучы күзлеген сөрткән булып, бераз аудиторияның тынычланганын көтеп торды да, яшь малайлар тавышы белән сөйли башлады. Галимнәрне, акыл ияләрен, дөньяга реаль караштагы барлык кешеләрне инквизиторлар яккан учакларда яндыру әле дәвам итә. Кымсыз аш рыцарьлар Европаның үзен талап белдереп бетергәч, тәре походлары оештырып, шәрык җирен таптарга юнәләләр. Елдан-ел ачлык һәм үләт халыкны кырып бара. Хукуксызлык, изелү, инквизиция әзерлекләве чорның иң алдынгы, иң акыллы кешеләрен үлемгә, акылдан шашуга дучар итә. Нәкъ шушы чорда чиркәү чаңнарыннан да көчлерәк булып, Франсуа Вионның протесты яңгырый. Ты жив, прохожий, погляди на нас. Тебя мы ждем не первую неделю. Гляди, мы выставлены на показ. Нас было 5, мы жить хотели. И нас повесили, мы почернели. Мы жили, как и ты. Нас больше нет. Валерия Трифанова сумкасыннан яулык алып күзләрен сөртте. Минем дә бугазыма кайнар тыер утыргандай булды. Тора бара сөйләүче үзе дә шул дарга асылган кешеләр арасында булып тоела башлады. Әллә ул үзе кичергән газаплар турында сөйлиме? Нигә булай аның һәр сүзе йөрәккә үтеп, тәнне шымырдата икән? Валерия минем якка борылып әкрен генә әйтте. Лекциядан соң мин сиңа бу кеше турында сөйләрмен әле. Ярый. Тыңлый Галияме. Карт галимның сүзләре туктаусыз бәгыргә бәрә. Нервларны тетрәтә иде. Дожди нас били, ветер тряс и тряс. Нас солнце жгло, белели нас метели, летали вороны, у нас нет глаз. Мы не посмотрим, мы бы посмотрели, ты посмотри, от глаз остались щели. Браздан мин үземне дә дарга асылган кеше хәлендә сизә идем инде. Әдәм балаларын дарга асучы палачларга булган нәфрәтем ишемә сыймыйча ташып чыга. Йодрыкларымны кысып йомарладым, кысылудан тешләрем авырта башлады. Азатлыкны, хакыйкатьне буучы түрәләргә, халыкның аңын томалаучы хакимияткә, ялагай руханиларга каршы хәзер үк урынымнан күтәрелеп, көрәшкә ташланасым килә иде. Янымда утыручы үзбәк малае дустым Өмет Гали терсәге белән кабыргама төртте. Нишлисең син? Әллә берәр җирең авыртамы? Йокыдан уянган дивана шикелле сискәнеп, кире чынбарлыкка кайттым. Нәфрәт тудырган ачы да, ләззәтле дә сыман әрнү әкренләп юкка чыкты. Браздан тәмам айныдым. Бары тик йөрәк сыкрауы гына үзен сиздерә иде.
Ишемдә бушану. Габдрахман, син лекциядан соң мине ташлап китмәяме? Диде Өметгали. Нигә? Безнең Казан вокзалына барасыбыз бар. Анда минем нәрсәм калган? Кичке поезд белән минем авылдашым килә, шуны бергәләп каршылыйсы иде. Лекция беткәч күз күрер. Әйдә, тыңлый әле. Профессор Франсуа Вион турында сөйләп бетереп, яңадан урта гасырдан Ренессанска күчкәндәге чорны бәйләргә кереште. Күңел биреп тыңласам да, Вион шигырьләрен укыгандагы дулкынлану башкача кабатланмады. Икенче бүлек. Лекция бетү белән без ашыгып коридорга чыктык. Кеше җыелганчы ашханәгә кереп чиратка басарга кирәк иде. Ләкин без соңга калдык. 3нче каттан төшеп, университетның ишек алдына үткән арада касса алдына озын кыйрык сузылган иде инде. Стромынка ашханәсенә кайтып ашау нияте белән Маховой урамына чыктык. Урам ягында капка баганасына сөялеп, дустым Баграт Мехтербашев университет карарга килгән туристлар белән сөйләшеп тора иде. Баграт алар белән саубуллашты да безгә килеп кушылды. Мин сезне сәгатьтән артык эзләп йөрдем. Кая алыктыгыз? Белмим, кем улаккандыр. Без лекция тыңладык, дидем мин. Федотовны килмәячәк дигәннәр иде бит. Лекцияны кем укыды? Яңа профессор укыды, диде Өметгали. Тыңларлык булдымы? Булу гынамы? Вионның шигырен укыды. Шул чакта үземне дарга асылган кешеләр арасына эләккәндәй сиздем, дидем мин. Бу вакытка кадәр кайда йөрдең? Диде Өметгали Багратка. Якташларымны озатырга барган идем. Лекцияның әйбәт булырын белгән булсам, өлгерә ала идем. Беләсез инде озат шуны. Айрылышыр алдыннан кыстап буфетка керттеләр. Бусы соңгы мәртәбә дәрестән китүем. Киләчәктә теге дөньядан кайтып бабам килсә дә, лекция калдырасым юк. Ашыкма, Баграт, дидем мин. Бүген кич Өметгалинең кунагын каршылыйсы бар бит әле. Аңа да Мәскәүне күрсәтергә кирәк булыр. Шуны озатып җибәргәннән соң ант итәрсең. Бүген каршы алып урнаштыра алсак, мин сезне шәһәр күрсәтергә чакырып мәшәкатьләнмәс идем, дип өстәде Өметгали. Моңа кадәр Баграт шаярып сөйләшәбез дип уйлый иде ахры. Безнең чынлап сөйләшүебезгә төшенгәч, ул кабынып китте. Мин монда укырга килгән кеше, җитәр, мин гид булып йөрергә ялланмаган, бетте. Башка бер кая барасым юк. Бүгенге кунакны гына каршылык инде. Син кешене хөрмәтләүнең рәтен беләсең, диде Өметгали ялынып. Авылдашың министр түгелдер әле. Аны делегация белән каршылау кирәкмени? Бүген ял итәм. Бер атна Мәскәү кибетләрен таптадым. Булай буласын белсәм, укырга Сахалинга барып керә идем. Юк, анда да котыла алмас идең. Синең якташларың Сахалинга да барып җитәләр. Укырга керер алдыннан мин анда 3 ел яшәдем. Каршыларга үзем генә барсам, авылга кайткач, Өметгалинең дусларын күрмәдем. Әллә ул кеше белән аралашмый микән, дип сөйләп йөрүе бар. Безнең якта төмсә кешене яратмыйлар. Дус ишсез тора алмаучы Багратка шул җитте. Ул башкача кыстатып тормыйча риза булды. Соңгы мәртәбә. Иртәгедән мин һәр килгән кешегә хезмәтче түгел. Синең кунагың хакына гына барам. Бетте. Йомышчы булып йөрүгә нокта куела. Без Горький урам аркылы чыгып, Охотный ряд метро станциясына кердек. Туры вокзалга барабызмы? Диде Баграт. Тулай тракка кереп киенеп чыгасы иде. Безнең якта эш киеме белән кунак каршылау әдәпсезлек санала, диде Өметгали. Син валлаһи чит илдән килгән делегация каршылаган шикелле кыланасың. Өйләнәсе кызыңның әтисе түгелдер бит, дидем мин. Ул район күләмендә данлыклы кеше. Аның өлкән малае мин укыган мәктәпнең директоры. Үзе мамык үстерүдә эшләп орден алды. Бик абруйлы шәхес. Андый кешене фраксыз каршылап булмас шул, диде Баграт. Яхшылап әзерләнеп килик. Бәлки оркестр ялларбыз.
Ул нинди машина ярата? Rolls-Royce аңлашармы? Кайткач чәчәкләр дә әзерләп куярга кирәк булыр. Корреспондентлар чакырыйммы? Данлыклы университет студентлары буларак, без купшы киенергә ярата идек. Шалбарым химчистартуга еш йөрүдән тәмам төсен югалткан булса да, офицерлар кия торган киң балаклы пыстау клеш иде. Аягымдагы кеда стипендияга генә яшәүче студентлар арасында искиткеч модалы санала. Үстемдә Көнбатыш романнарының геройлары гына киеп йөри торган хаки күлмәк. Дөресен әйткәндә, ул күлмәк саруыңны кайнатырлык арзанлы яшел ситсыздан тегелгән иде. Алмаш күлмәгем булмагач, мин аны көн аралаш юып тордым. Шунлыктан ул уңып, Көнбатышта яшәүчеләргә гаҗәп күркәм күренә торган хакига охшый башлады. Кир сабыны гына күлмәкнең сыйфатын ул кадәр үзгәртә алмас иде. Бу үзгәрешкә әлбәттә минем матур киенеп йөрисе килүнең тәэсире дә тиде инде. Киемнең иң арзаны да студент өстендә әллә нинди кыйммәтле булып күренә. Студент күңелендәге без җәмгыятьнең мие, без киләчәк кешеләре дигән эчке горурлык тышка бәреп чыгып, тыштан күркәмләп тора, күрәсең. Әллә шуңа күрә студентның тузып беткән күлмәге дә ыспайланып йөрүченекеннән матуррак күренә. Ул елларда модага тар балаклы чалбар керәгенә башлаган иде. Тар балакларны дружина штабына алып кереп, эшкәртәләр дә чәчләрен алып стиляга дигән каһәрле мөһер сугып чыгаралар. Безнең Өметгали стилягалыкның капма каршы ягы, анти-стиляга иде. Башында түбәтәйнең затлысы булса, киемнең башкасына ул әллә ни әһәмият бирми иде. Әфлисун үсә торган якта яшәүче халыкларның затлы кием яратулары турында сөйләп торасы юк. Багратның өстендә прилавка өстенә күтәрелмичә генә акчалы кеше кулына килеп керә торган кием була. Егетнең табигый матурлыгы артык киенеп йөрмәгәндә дә укуына шактый зыян китерә иде. Өченче бүлек. Стромынкага кайтып җиткәч, Баграт Өметгалидән сорады. Кунагыңны урнаштыруны хәл иттеңме соң? Гостиница ягын алдан җайлап кую зыян итмәс. Үз бүлмәбездә яшәтеп булмасмы әле? Диде Өметгали. Бүлмәбездә буш урын юк иде. Шуңа күрә мин Маштаковның да өйдә чагы бит. Башка вакытта атна сайын каядыр китеп булага, сынаулар бетсә, өйдә утырмас иде инде, дидем. Әсәрләнсә сынау дип тормый ул. Тур Хейердал Кавказга ял итәргә киләчәк дип әйтсәм, кунакка урын табылачак, диде Баграт. Безнең белән бер бүлмәдә яшәүче 4нче студентның бер сәер гадәте бар иде. Ул белеп җитеп коллекция җыя. Башка коллекционерлар шикелле иске акча, марка, этикетка җыю белән вакланып тормыйча, Маштаков мәшһүр кешеләр кулланган әйберләр белән генә эш йөртә. Кышкы сессия алдыннан безнең Маштаков имтиханнарын ташлап, Америка миллионеры Сайрус Итонны күрү өчен Ялтага барып йөрде. Әле күптән түгел генә Перу җырчысы данлыклы Инна Сумакны әзерлекләп, 2 атна дәресен калдырды. Гомумән, кайнар, мавыгучан кеше генә коллекционер булала. Анысы күптән билгеле. Әмма Маштаков кебек фанатик кешене моңа кадәр берәүнең дә очратканы юктыр мөгаен. Университетка кергәнче Маштаков армиядә хезмәт иткән. Аның коллекционерлыгы да шул чакта башланып киткән булса кирәк. Сугыш бетер алдыннан аны Ялта конференциясенә килгән хөкүмәт башлыкларын сакларга билгеләгәннәр. Шул чакта Маштаков Сталинны, Рузвельтны һәм Черчилльне күргән. Аларны күрү белән генә канәгатьләнмичә, соңыннан кешегә күрсәтермен дип, Черчилльнең сигара төпчеген, Рузвельттан калган салфетканы кулына төшерә алган. Кем белгән, әгәр Ялтыга киңәшергә килгән 3 шәхесне күрмәгән булса, бәлки Маштаковта коллекционерлык уты сүнгән дә булыр иде. Пенсиягә чыкканчы армиядә хезмәт итәр иде. Маугуның михнәтле юлында очраган күп газапларны кичермәс иде.
Газап татымаган кеше ләззәт тәмен белми диләр. Бәлки киресенчә, коллекционерлык ширенә ирешмәсә, ул чын ләззәтләнүне дә татый алмаган булыр иде. Ялта конференциясендә Маштаков Сталин кулланган әйберне эләктерә алмаган. Ансыз Ялта вакыйгасына катнашуы турында сөйләп ышандыра алмам дип уйлаган күрәсең. Сталин үлгәч, Маштаков ял сорап ала да, самолетка утырып, юлбашчыны соңгы юлга озатуда катнашу өчен Мәскәүгә оча. Шул көнгә кысылышта аның 7 кабыргасын сындырганнар. Үпкәсенә, бавырына зыян килгән. Күмү вакыйгасыннан соң ерак көнчыгышта торган частенә ул ярты елдан соң гына кайталган. Маштаковны госпитальгә салып, 6 ай дәвалаганнар да инвалидлык биреп пенсияга чыгарганнар. Эзләнүчән кеше тынычланып пенсиядә дә ята алмый бит ул. Маштаков университетка укырга кергән. Данлыклы кешеләр артыннан йөри торгач, ул үзе дә әкренләп мәшһүр кешегә әйләнеп бара иде инде. Аның коллекциясен карарга бүлмәбезгә галимнәр, генераллар, язучылар килгәлиләр. Андый кешеләр килгән көннәрдә саклау камерасыннан күренекле шәхесләр тоткан әйберләр салынган авыр тимер сейфны дүртәүләп бүлмәбезгә алып керәбез. Безнең дустыбыз озак еллар өметләнеп йөреп, ниһаять морадына ирешкән банкирларча ачкычны алып, ашыкмыйча гына авыр тимер капкачны ача. Дулкынланудан аның кулындагы пинцет сизелер-сизелмәс кенә калтырана башлый. Экспонатлар сейфтан чыгып, бер-бер артлы өстәлгә җәйгән ак кагаз өстенә тезелә. Маштаков куанып елмая. Бу Хәбәш императоры Хайле Селаси беренчедән калган ипи сыныгы. Бусы Джавахарлал Неруның олтаныннан купкан балчык кисәге. Монысы маршал Жуковның күлмәк сәдәфе. Бу 49 тәүлек тын океанда дрейфлаган данлыклы җиһаншаның теш щеткасы. Бусы патриарх Сергейның астына җәйп яткан җәймә кисәге. Менә монысы коллекциясын караган көнне мескен Маштаков дулкынланудан таң атканчы йоклый алмый. Андый төннәрдә дустыбыз торып утыра да тынычлану өчен кишер кимерә башлый иде. Маштаковның тагын бер мәзәк мавыгы бар. Ул кайсы ашамлыкта күпме калория, күпме витамин һәм никадәр файдалы матдә булуын өйрәнә. Бер вакыт Здоровье журналынан укып, дөньядагы иң файдалы ашамлыкларның кишер икәнлеген белгән. Шуннан соң ул гел кишер белән генә туклана башлады. Дустыбыз көне буе шатыр-шатыр кишер кимерә. Лекция тыңлаганда шытырдаган тавышка борылып карасаң, Маштаков мыштым гына кишер күшәгән була. Мискеннең аш казаны кишердәге каротинны тулысынча үзләштереп бетерә алмас булды, күрәсең. Бер мәлне аның тәне кызгылт сары төскә керә башлады. Шуннан соң врачлар аны кишер ашаудан тыйдылар. Файдалы яшелчәдән мәхрүм калгач, дустыбыз Работница журналыннан карабудай ярмасының калория ягыннан балык уылдыгыннан да өстенрәк торганлыгын белгән. Соңгы вакытта ул карабудай ярмасы белән генә туклана иде. Тулай торакка кайтып кергәч, Баграт Маштаковның тумбочкасын ачып, аның ярма җибетә торган савытын карады. Егетләр, пыяла банкы урынында юк, безнең Маштаков каядыр тайган, диде ул. Маштаковның караваты минеке белән янәшә иде. Аның мендәре өстендәге кагазны кулыма алдым. Габдрахман дус, син ышанычлы кеше, бик үтенәм, деканны кисәтеп куй. Мин бик мөһим эш белән Кисловодскига киттем. Кайткач, рәсми белешмә тапшырачакмын. Коллекция җыеп йөри дип гайбәт тарата күрмәсеннәр. Декан мине бик каты кисәткән иде. Кайткач сөйләрмен. Ышаныч синдә, дустың Маштаков, дип язылган иде анда. Мин аның китәчәген белдем, диде Баграт. Кичә бик мавыгып, Тур Хейралдал турында мәгълүмат җыеп йөргән иде. Данлыклы сәяхәтче Фәннәр академиясе чакыруы буенча Советлар Союзына килгән. Һич шиксез ул шуны аулый. Ау этеннән дә сизгеррәк инде. Маштаковыбыз яшәсен, диде Өмәтгали. Урын бушаган. Хәзер мин кунагымны турымында алып кайтам. Киттек, дуслар.
4-нче бүлек. Бүген иртән университетка ашамыйча киткән идем. Дусларым өс алышырга керешкәч, мин тизрәк ашханәгә йөгердем. Монда да чират бик зур иде. Чиратның койрыгына басып, бераз көтеп карагач, тамак ялга фикереннән ваз кичеп, дусларым белән вокзалга юнәлдем. Сокольникида трамвайдан төшеп, метро станциясына кердек. Без Өметгали белән билет тикшерүче кыз яныннан узып, эскалаторга бастык. Маград та билетын тикшерүче кызга сузды. Кыз кинәт аның кулыннан эләктереп алды да, эскалаторга кертмичә тотып калды. Эләктеңме, егеткәем? Мин кызны шаяра дип уйладым. Эләктер, шибәр кызлардан качып йөри торган гадәте бар аның, дидем мин. Нишлисез? Мин билет белән керәм, диде Баграт кызарып. Билет тикшерүче ишек төбендә торган милиционерга дәште. Иптәш милиционер, килегез әле. Билет мошеннигы тоттым. Милиционер әче итеп сыбызгысын сызгыртты. Өметгали билет тикшерүче кызны үгетләргә кереште. Мин Баграт янына чыгып, милиционерның безне тизрәк поезд каршыларга үткәреп җибәрүен үтенергә тотындым. Ышанмагыз, иптәш милиционер. Алар беренче мәртәбә билетның контрольсез ягын ярттырып, бер билет белән 2 тапкыр кереп йөриләр, диде контролер кыз. Стипендияне бәрәкәтләндерә торган күп серләр белсәк тә, атлаган сайын башкаланың мәшһүр кибетләренә вәсвәсәләнеп, данлыклы театрлары сине әллә нинди тамашалар белән ымсындырып торганда, 2 стипендия арасындагы 31 тәүлек, ай-һай, ялыктыргыч озын күренә иде. Шунлыктан акча алган көн ераклашкан сайын, акча тотмый яшәүнең серен уйлап табу көче арта, гайрәтләнә бара иде. Кесә тәмам коргаксып беткән чакларда, бер билет белән 2 тапкыр метрога керү тактикасын яшерә алмыйм, куллангалы идек. Гынах эш эшләгәнбездер инде. Яшьлек синең суфилыгың белән чутлашып тормый шул. Бу эш әхлак нормасына сыеп бетмәсә дә, законны бөтенләй юк түгел, яртылаш кына боза иде. Бәлки, безнең шул чактагы практикадан чыгып, хәзерге студентларга авиабилетны ярты бәягә сата башлаганнардыр. Багратның исә безнең шикелле һәр тиенен 7гә бүлеп, 70 мохтаҗның беренә генә тотмаганлыктан бу эшкә катнашы булмады. Ул акчасын Кавказ халыкларына гына хас булган кулачлы, матур юмартлык белән туздыра белә иде. Аның белән ашханәгә керсәң, барыбыз өчен ул түли. Әҗәткә сорап торсаң, акчасын кире алудан баш тарта. Соңгы 3 тиенен юл чатында утырган гарипкә биреп, үзе трамвайга утырмыйча җәяү китә торган кеше иде Баграт. Милиционер бик сүзчән кеше булып чыкты. Ул безне читкәрәк алып китте дә, ашыкмыйча гына нутык сөйләргә тотынды. Бу хәл мине бераз тынычландырды. Гадәттә, күп сөйләшергә яратучылар энергияләрен сөйләшүгә тотып алҗыйлар да, чара күрәсе урынга шул әйтелгән сүз белән канәгатьләнеп калалар. Милиционер алдашуның каян килеп чыкканлыгын, аның зарары, шул зарардан туган казалар турында сөйләде. Вакытыбыз булмаса да нишлисең? Без күнеккән, тыңларга мәҗбүр булдык инде. Коммунизмда алдашу бетәчәк, диде милиционер. Ул чакта сознательность шул кадәр югары булачак ки, һәр кеше үз билетын үзе тикшерәчәк. Нытык вакытында яныбызга хәтсез генә кеше җыелып өлгергән иде. Бер пенсионер милиционерның сүзендә хата тапты. Коммунизмда транспортта йөрү бушлай булачак, диде ул. Димәк, билет тикшерүнең кирәге калмаячак. Ишеттегезме, гражданнар? Коммунизмга типичный потребительский караш. Без мондый настроениеләргә отпор бирергә тиешбез. Бәхәс кызып киткәч, мин Багратка күз кыстым. Ул Өметгалинең кабыргасына төртте. Без ашыкмыйча гына контролер яныннан үтеп, эскалаторга бастык та метрога төшеп тайдык. Бишенче бүлек.
Капчык аскан, чемодан күтәргән кешеләр кыяр-кыймас кына метро каршысына килеп туктыйлар да, бер тын мондагы ыгы-зыгыга карап икеләнеп торгач, ни булса булыр дигәндәй тәвәккәлләп эшкә таба атлыйлар. Башкала темпы мондагы шашынып ашыгу кичкенә генә тыныч авыл һәм шәһәрләрдә яшәргә өйрәнгән халыкны башта шактый өркетә. Аннан көчле ташкын аларны эләктереп ала да җилтерәтеп аска алып төшеп китә. Беренче мәртәбә башкалага килүчеләр үзләре яшәгән җирдәге темпны сакларга тырышалар. Әмма ташкынга каршы торып булмаслыкны аңлагач, барыбер язмыштан узмыш юк дигәндәй, кул селтәп, ургылып аккан тере ташкынга чумып югалалар. Метро поезда кешеләрне төркемләп һәм берәмләп шәһәргә тарата. Метро ишеге көне-төне куе төркемне йотып тора. Янәшә ишек эскалатордан күтәрелүчеләрне ургылдырып урамга бушата. Без нутык тыңлаган арада Бохара поезды Мәскәүгә килеп җиткән иде. Мамак мәмләкәтеннән килгән пассажирлар шәһәргә таралып азапланалар. Перронда калган кешеләрне тикшереп бетергәч, вагон эшләрен дә караштырып чыктык. Газиз Хуҗа агайга охшаган кеше бер җирдә дә юк иде. Син аны танысыңмы соң? Диде Баграт Өметгалигә. Дөресен әйткәндә, бездә Газиз Хуҗа исемле кеше дистәдән артык. Шуларның кайсы килгәнлеген телеграммага әйтеп язмаганнар. Шулай да күрсәм, таныр идем. Үзең ул район күләмендә танылган кеше дип башыбызны катырасың. Үзең Мәскәүгә кайсы Газиз Хуҗа килгәнлеген дә белмисең икән әле, диде Баграт күңелсезләнеп. Перронны карап беткәч, вокзал эчендә тикшереп чыктык. Өметгалинең кунагы монда да күренмәде. Ул сине эзләп Стромынкага китмәгәндер бит, дидем мин. Юк, китәргә тиеш түгел. Ул бит шәһәрдә йөри белми, диде Өметгали. Багратның Өметгалине юатасы килә иде. Кунагың телсез түгелдер әле. Сораса Стромынка юлын гына күрсәтерләр. Өметгали чын-чыннан борчыла башлады. Әгәр Газиз Хуҗаның өлкәне булса, ул бер авыз сүз русча белми. Тагын бер мәртәбә вокзал тирәсен карап чыгыйк та милицияга хәбәр итик, дидем мин. Без вокзал бинасын кабат тикшереп чыктык та кайту нияте белән 14-нче троллейбус тукталышына юнәлдек. Итек чистартучының будкасы янында аякларын бөкләп утырган карт үзбәк безне күргәч, колачын җәеп Өметгалигә ташланды. Эй, күз нурым, син Сәфәргали малае бит. Ничек матурлангансың? Танырлыкта түгел. Бик вакытлы килдең, йөрәк майым. Мин инде кире Бохарага кайтып китәргә җыенып утыра идем. Газиз Хуҗа агай кире Бохарага кайтып киткән чиракта без күп нәрсәдән мәхрүм каласы идек. Өметгалинең әнисе Газиз улына бер тиенчек каклаган ит, бер капчык кипкән җимеш, бер тубал ләваш җибәргән иде. Газиз Хуҗа агай күчтәнә читеп авиабомба зурлыгы Бохар кавына алып килгән. Капчыкларны, кәрҗиннәрне, чемоданнарны өчкә бүлеп күтәрдек тә трамвай тукталышына юнәлдек. Кавынны Газиз Хуҗа агай безгә бирмәде. Кавынның хуш исенә чыдый алмыйча тутып кимерә башларлар бу кымсызлар дип курыкты булса кирәк. Ул аны үзе күтәрде. Әкренләп трамвай ише кавын исе белән тулды. Пассажирлар тыңгысызлана башладылар. Аларның кайберләре борыннарын кыймылдатып иснәнәләр иде. Бер карчык шулай иснәнә торгач, Газиз Хуҗа агайның кулындагы кавынны күреп алды. Моны кайда саталар? Хатынның соравы җавапсыз калды. Газиз Хуҗа агай хәзинәне кысып кучаклаган килеш, шәрык ягында гына сакланып калган борынгылар гамсезлеге белән бер ноктага карап оеп утыра иде. Аны Бохарада саталар, диде Өметгали. Кайда ул Бохара? Шәһәр читендәмени? Бохара ул Урта Азиядә гражданка, диде карчык янында басып торган хәрби кеше. Гафу итегез, мин аны Мәскәүнең яңа урамыдыр дип уйлаган идем. Хәзер бит урамнарга шундый сәер исемнәр кушалар, диде карчык акланырга теләп. Мәскәүдәге пик сәгате кысынкылыгына өйрәнмәгән кеше бик тиз югалып кала. Стромынкага якынлаша башлагач, без терсәкләребез белән юл салып, ничек кирәк алай ишек янына килдек. Трамвай безнең тулай торак янына туктады. Без сикереп тротуарга төштек. Газиз Хуҗа агай кавынын кучаклаган килеш ишектән чыга алмыйча трамвай белән китеп барды. Дөбер шатыр килеп, Яузы күпере аша чыгып барган трамвай артыннан шәүләп йөгерәбез. Эй, туктатыгыз! Газиз Хуҗа агай, киләсе тукталышта төш, ишетәсеңме? Өметгали
Преображенский мәйданы янындагы үрдән күтәрелеп баручы трамвайга кычкыра. Колаксыз бит ул трамвай, җансыз да. Мөртәт трамвай үрне менде, гамсез генә яңа йортлар арасына кереп югалды. Без тагын бер тын йөгереп карадык та, куып җитә алмаячагыбызны аңлагач, тиргәнә тротуарга чыктык. Бетте баш. Хәзер ул үлсә дә безне таба алмаячак. Нишлибез? Өметгали нервланудан әнисе җибәргән каклаган итне шытырдатып кимерергә кереште. Минут эчендә кунакны эзләү операциясын оештырырга кирәк иде. Мин армиядәгечә кискен тавыш белән команда бирергә керештем. Баграт, такси ал, трамвай артыннан ку. Син, Өметгали, әнә теге трамвайга утыр да тукталышларны тикшереп бар. Мин капчыкларны тулайтыракка илтеп куйгач, милицияны аякка бастырам. Кунакны җир астыннан булса да табарга кирәк. Бу эштә оператив бәйләнеш кирәк. Сез ярты сәгать сайын тулайтыракка шылтыратып торырга тиешсез. Мин сезне шул телефон янында көтәрмен. Газиз Хуҗа агай сездән алда кайтса, әйтермен. Капчыкларны тулайтыракка илткәч, милиция бүлегенә кереп, хәлне яхшылап аңлатып бирдем дә, телефон янына вахтыга бастым. Ярты сәгать вакыт үтте. Телефон минут сайын шылтырый тора, тик минем дусларымның гына тавышы ишетелми әле. Бер сәгать үткәч тә Газиз Хуҗа аганың язмышы турындагы хәбәр килмәде. 2-3 сәгать үтте, приказ һаман үтәлмәде. Мин борчыла башладым. Бу мисез башларга җентекләп аңлаттым бит инде. Ничек итеп мондый эштә даими элемтә кирәклеген аңламаска? Көтеп утырганда вакыт әкрен үтә. Телефон яныннан китмичә тагын бераз көттем. Көтә торгач, караңгы да төште. Алтынчы бүлек. Армияда мондый гамсыз тинтәкләрне җавапка тарттырган булырлар иде. Хезмәт иткәннәре булмагач, алар билгеле приказ үтәү кагыйдәләрен каян белсеннәр. Мәсьәләнең җитдилеген аңламаган кеше белән уртак эшкә тотынмавың хәерле шул. Ашхана ябылыр вакыт җитеп килә иде инде. Авызыма бер валчык ризык капмыйча лекцияга киткән кеше мин һаман ач йөрим. Югыйсә, дусларымның гамсызлыгы мине постны калдырып китәргә хаклы итә иде. Шуңа карамастан мин караңгы төшкәнче көтеп утырдым. Ашхана ябылырга 15 минут кала дежурныйны кисәтеп куйдым да шунда киттем. Касса алдында минем шикелле соңга калып килгән студент аш сайлап азаплана иде. Шуның җилкәсе аша карап, меню кагазыннан арзанрак нәрсә эзләргә керештем. Студент ашыкмыйча гына менюга язылган ашамлыкларны тикшереп чыкты. Бераз уйлап торгач, кылана төшеп әйтте. Бер порция Сөләйман балыгы, шашлык, пудинг, зәйтүн җимеше, бер шешә сыра. 16 сум 30 тиен, диде кассир кыз, ашамлыкларның хакын хисаплап чыккач. Студент кесәсеннән акча янчыгын алып чыкына башлады. Кассир кыз бераз көтеп торды да минем якка борылды. Әйтегез. Бер стакан катык, сулы боткасы, чәй, 4 телем ипи. 2 сум 70 тиен, диде кассир кыз, һәм теге студент ягына борылды. Сез түләргә уйлыйсызмы? Акчамны таба алмыйм. 30 сум чамасы акчам булырга тиеш иде. Кая куйганмындыр, белмим. Студент акча янчыгын ачып касса алдына селекте. Пластмассадан ясалган кара тәлинкәгә чылбыры өзелгән көмеш брелок, якуттан ясалган йөзек кашы, берничә метро билеты, тәмәке валчыклары кыйлды. Студент уңайсызланып елмая иде. Әллә төшереп калдырганмын инде, әллә берәр шпана кесәмне эшкәртеп чыккан. Чек суктырганчы карарга кирәк иде аны, диде кассир кыз ачулана башлап. Хәзер нишләтим инде синең чегыңны? Кичәдә кассаны тапшырганда үз кесәмнән 20 сум өстәп салдым. Мин бит сезне туйдырырга ялланмаган. Студент елмаюдан туктады. Хәзер ул уңайсызланганлыгын яшерергә тырышмый иде инде. Мин бер кая китәргә җыенмыйм. 16 сум акча өчен вөҗданымны сатасым юк. Иртәгә иртән ашхана ачылу белән кертеп бирермен.
Өстәп түләргә минем акчам юк, диде кассир кырт кисеп. Ашхана мөдире кул куйсын да, чекны сүндерәм. Бер тын икеләнеп торганнан соң, мин соңгы 25 сумлыгымны кассир кызга суздым. Икебез өчен дә түлим. Рәхмәт. Студент минем якка борылды. Сезнең джентльменлыкны бер кайчан онытмам. Студентның өстендә ательеда тегелгән кыйммәтле костюм иде. Аягында затлы мокасин. Монда киемне Мәскәү чиркәүләрен рәсемгә төшереп йөрүче туристларда гына күрәм мин. Бу студент ашның да акчалы кешеләр ашый торганын гына сайлап алды. Гадәттә 16 сум миңа ким дигәндә 3 көн яшәргә җитә иде. Студентның үзен тәкәллефсез тотуына мин алган ашларга кашын җимереп каравына хәтерем калды. Джентльменлык өчен түгел, стипендия алгач кайтарып бирүеңә ышанып түләдем, дидем мин. Айрым утыру нияте белән алган ашамлыкларны иң ерак өстәлгә илтеп куйдым. Ул да алган ашларын патноска куйгач, бер мизгел як-якка карап, икеләнеп торды да минем яныма килде. Бергә утыруга каршы килмисезме? Рәхим итегез. Студент шешәнең бөкесен ачып, сыраны 2 стаканга бүлеп салды. Аппетитны ача. Рәхмәт. Минем аппетитымның ябылганы юк. Шул ачлыкны тутыру өчен стипендиям көчкә җитә, дидем мин. Сез сыра өнәмисезмени? Сыра плебейлар ишемлеге шул. Сез виноград шәрабы, коньяк эчә торгансыздыр? Студент мин алган сулы боткасына карап көлемсерәп куйды. Сез әллә джин, кальвадос, виски гына яратасызмы? Миңа бурычлы булып китүенә аның ачуы килә иде. Студентның хәрәкәтләрендә, үз-үзен тотуында, алган ашамлыкларым өчен син түләдең. Мин сиңа бурычлы. Шуңа карамастан, син минем белән ярыша алмыйсың. Ышанмасаң чагыштырып кара. Синең киемең нинди дә минеке нинди. Син нәрсә ашыйсың да, мин нәрсә ашыйм, дигән ичке бер масаю сизелә иде. Бурычлы булып калмас өчен мин дә төрттереп җавап бирдем. Укырга кергәннән бирле мин андый ичемлекләрне өнәми башладым. Сыра плебейлар ичемлеге. Әмма плебейлар сыраны Сөләйман балыгы ашап эчмиләр. Плебей юрганына карап, аягын суза белә. Студент мин әйткән сүзләрнең мәгънәсен аңлады, ләкин сер бирмәскә тырышты. Уңайсызлануын шаян сүз белән каплады. Фән кыясын кимерү өчен калория кирәк, дус кеше. Калория җитәрлек булмаган очракта дипломга өстәп, дистрофия, гастрит ише нәрсәләрне дә алуың бар. Сез медик түгелсездер бит. Кызганычка каршы түгел. Без сезнең белән бер фән йомыркасы өстендә утырабыз. Сез филфакта бит, әйеме? Мин сезне профессор Благовның спецсеминарында күргән идем. Безнең очрашканыбыз да бар икән. Моңа кадәр филфакта 16 сумлык аш ашаучылар барлыгын белми идем әле. Студентның ясалма туны югалды, ул кинәт җитдиләнеп китте. Безнең курста, дускаем, 30 сумга ашаучылар да бар. Эш ашның бәясендә түгел. Авылдан килгән кайбер студентлар солы боткасында атнасына бер мәртәбә генә алалар. Үзләре саклык кенәгәсенә акча җыялар. Юрганыңа карап аягыңны сузмасаң, гастриттан да куркынычрак авыру эләктерүең бар, дидем мин, солы боткасы өчен студенттан үч алып. Ул сөйләшүне башка темага барып җибәрде. Нинди хыял сине филфакка китереп кертте, диде студент сиңа күчеп. Кем белгән? Филфакка керү бәлки үзе хыял булгандыр. Юк инде, дус кеше. Филфакта укучы егетләрнең күбесен каләм тибрәтү теләге кыбырсыгын китергән. Сезнең үзегезне дә шул иянәк мәҗбүр итмәгәндер бит. Дөресен әйткәндә, андый теләк күңелемнең бер пишмагында күптәннән пыскый иде. Ләкин бу турыда үземә дә ачыктан-ачык әйтергә курка идем әле. Башкача, суксам тимер үзәрлек чагымда, ирекле көннән Синекдоха, Амфибрахи шикелле мураны ятлап йөрер идеммени. Дөресен әйткәндә, Герцен, Лермонтов, Чеховлар укыган йортның исеме дә бераз ымсындырды. Хәзер аңладым, моннан тизрәк таю яхшы. Кагыйдә ятлап ятудан акыл зураймый. Студентның фикерен инкар итү нияте белән авызымны ачкан идем, ул миңа әйтергә ирек бирмичә дәвам итте. Без алган мәгълүмат муртаеп беткән. Монда алган белем дәфтәр тикшерергә генә җитәчәк.
Шушындыйрак сүз куерту студентның яраткан шөгыле иде булса кирәк. Ул тагын да җанланып китеп сөйләвен дәвам итте. Лев Толстой әдиплек теләге уяна башлаганын сизгәч, Казан университетыннан таю ягын караган. Толстой дөрес эшләгән, дидем мин. Шулай да укуны ташлап китер алдыннан мөмкинлегеңне тикшереп карау зыян итмәс, бәлки синең талант бераз Толстойныкыннан кечерәктер. Студент җавап бирмәде. Ул бер ноктага карап уйлана иде. Син, дус кеше, тиз генә акча табу юлын белмисеңме? Беләм. Якшәмбе көн иртәнге 6-да безгә килсәң, кичен кесәңдә 40-50 сум акчаң булачак. Якшәмбе көн без Мәскәү товарныйга вагон бушатырга барабыз. Дус кеше, бу үтелгән этап. Мин язма сүз сатып акча төшерергә дим. Берәр калын журналда синең танышлыгың юктыр бит? Бар. Атлантик Манслида. Инглизчә яза беләсеңме? Отдает. Оттың 1-0. Студент тәлинкәсендәге соңгы ит кисәген шәнечкегә эләктереп авызына капты да сыра йотты. Университет тормышына нокта куяр вакыт җитте. Поты бер тиенлек кагыйдәләрне тәти кызлар ятласын. Мин моннан китәм. Белемне тормышның үзеннән аласым килә минем. Кайнарын, җанлысын. Тамак туйдырырга тормыштан белем эзләү генә җитәме соң? Ашың хәләл булсын өчен бераз бил бөгү дә кирәк түгел микән? Студентның кәпрәюенә ачуым килә иде минем. Эштән курыкмыйм мин. Университетны ташлагач, мин диңгезгә чыгып китәм. Белсәң иде, диңгез җилен сулап, яшәүнең рәхәтлеген. Ул үзе бер бәхет. Битеңне иркәләп, бриз җиле сыйпап киткәндә, сөйгәнеңнең суырып убуы бер якта торсын, ә күренешләрнең минут сайын үзгәреп торуы, йокыдан уянган сайын күз алдыңа яңа ил, яңа дөнья килеп баса. Студент калган сырасын эчеп бетерде, пудингын актаргалап карады да, шәнечкесен өстәлгә ташлады. Бу егеткә булган нәфрәтнең сүнә югала башлаганын сиздем. Бер генә минут элек ул миңа калай әтәч, әтисе җилкәсен кимерүче әрәм тамак булып күренә иде. Диңгез турында сөйли башлагач, җитдиләнеп киткәндәй булды. Ләкин мин аның сүзләренә тулысынча ышанып бетә алмадым. Күңелдә ниндидер шик калды. Җыештыручы хатын борчырга теләмичә, безнең яныбыздан берничә мәртәбә ураштырып үткән иде инде. Күршем шәнечкесен ташлаганны күргәч, ул якынрак килде. Ашханә ябылды, хәзер идән юа башлыйм. Без урыныбыздан кузгалып коридорга чыктык. Син кайсы бүлмәдә торасың? Диде студент. 32-дә, ә син? Мин квартирада торам. Минем исемем Феликс. Латинча бәхетле дигән сүз. Дзержинскийга охшасын дип кушканнар. Феликс Эдмунтовичка, аңлыйсыңмы? Габдрахман. Безнең авыл мулласының исеме шулай булган. Гафу итәсең, аңлап бетермәдем. Рахманин шикеллерәк яңгырый. Габдрахман. Мин ашыгам, борчылма. Әҗәтемне акча керү белән түләячәкмен. Пока. Феликс ашыгып, аскы катка төшеп китте. Җиденче бүлек. Мин кергәндә Газиз хуҗа агай чәй эчәргә керешкән иде инде. Өстәлне минем ятак янына китереп куйганнар. Газиз хуҗа ага
аякларын Будда шикелле итеп бүкләп, ятак өстенә менеп кудаклаган. Ак парчалы кара түбәтәен арткарак шуыштырып кигән, чапанын ачкан, күлмәк изүен ычкындырып җибәргән. Аның маңгаена тир бөртекләре бәреп чыккан. Шарлап ага башлагач, сөртер өчен Әмәтгалинең сөлгесен кунакның җилкәсенә салып әзерләп куйганнар. Кунакның йөзендә гаҗәеп күркәм канәгатьлек билгесе. Бу кешедәге табигый хозурлыкны бүлеп өләшсәң, бөтен Мәскәүне бәхетле итеп булыр иде. Аңа бер ни кирәкми. Аның җитмәс җире, мохтаҗлыгы юк. Яшәү рәхәтлеге, ләззәтләнү Газиз Хуҗа агайның ишенә сыймыйча ургылып тышка ташып чыккан. Шушы канәгатьлекне күрүгенә дә тормышыңның җитмәс җирләрен, кайгы-хәсрәтләреңне җуып төшерерлек иде. Шәй ичү ритуалын карарга күрше бүлмәләрдә яшәүче студентлар да җыелганнар. Алар бу эксперимент ничек тәмамланыр икән дип көткәндәй, картның авызына багып тынып калганнар. Газиз Хуҗа агай кәсә төбендәге соңгы тамчы чәйне йотып җибәрүгә, Әмәтгали кабаланып яңаны агызды. Җитәр, Әмәтгали, ясама, рәхмәт, хушландым. Эш инде тагын берне, Газиз Хуҗа әкә. Шәйбез ошаса эш, сусап килгәнсең бит. Эш әле. Монысын эшеп битерәм дә башканы ясама. Сусавым басылды, хушландым. Бик әйбәт булды. Аллага шөкер, әйбәтләп каршыладыгыз. Туранбай алып китеп улактыргач, хөрмәтләп артымнан эзләп йөгергәнсез. 13нче чины ягыныча. Кунагын үтерә бит бу, диде күрше бүлмәдә яшәүче студент минем колагыма. Шуннан да тамашачылар бераз тыңгысызлана башладылар. Гадәт буенча, ясаган чәйне эчми калдырырга ярамый. Газиз Хуҗа ага ярдәм сорагандай як-ягына каранып алды да, тагын да матуррак итеп елмаеп, кәсәдән чәй чөмерергә кереште. Нигә аны интектерәсез? Ярылса, нишләрсең? Дидем мин Әмәтгалинең колагына. Кыстаучының күңелен күреп, көчләп ашау җәзадан да авыр бит ул. Кыстамасаң, хөрмәт күрсәтмәде дип уйлавы бар. Бездә кунакны шулай кыстап сыйлыйлар, диде Әмәтгали. Бездә дә кунакны шулай кыстап сыйлау гадәте бар иде. Исемдә, кытлык елда ашарга бер умачлык он юк чакта, Кандыз исемле авылда яшәүче ерак кардәшләребез каяндыр кайтышлый безгә чәй эчәргә керделәр. Әни күршеләргә кереп әҗәткә он алып чыкты. Кемнәндер үзенең кәшемир яулыгына алыштырып ит алып кайтты. Казанда быкырдап ит кайный башлады. Игә бәйрәм алдыннан гына була торган татлы аш исе, яшәү исе чыкты, тантана урнашты. Моңа кадәр сүнәр-сүнмәс кенә барган әңгәмә кинәт җанланып китте. Аш пешкәч, әни кунакларны табын янына чакырды. Аларның соңгы чиккә җитеп ашыйсы килүен өлкәннәр түгел, без дә сизеп алган идек инде. Ләкин ашъяулык янына утыру белән кунак апалар: "Рәхмәт, ашар җиребез юк. Әле яңа гына ашап чыккан идек", дип, кулларын алъяпкыч астына яшереп утыра башладылар. Әни аларны кыстарга тотынды. Аның кыставында борынгы заманнардан килгән ашны зурлау, кешеләр арасындагы әйбәт мөнәсәбәтне ихтирамлау, кешелеклелекне олылау сүзләре бар иде. Шул чакта мин кыстауны табын янында кулланыла торган, борынгыдан калган юмартлык символы, кешеләрнең бер-берсен ихтирамлау йоласы икәнлегенә төшендем. Ашап туйгач дога кылдылар, кунаклар китте. Алар киткәч, әҗәтебезне ничек түләрбез инде дип, әнинең борчыла башлавын көткән идем. Ә ул киресенчә сөенеп бетә алмады. Иншалла, хур булмадык. Кунакларның күңелен күрә алдык. Сезне сыйларга да бер җай табылды. Күптән итле аш ашаганыгыз юк иде, бәбкәйләрем. Газиз Хуҗа агай чәен эчеп бетергәч, зур мөһим эш башкарган кеше кыяфәтендә сөлге белән маңгай терен сөртеп алды. Туган кайларым, бик сусаган идем. Юл буе чәйгә интегеп килдем. Вагонда кара чәй бирәләр. Без бит яшел чәй яратабыз. Монда да бик ичәсем килгән иде. Рәхмәт яусын. Бәхетле булыгыз. Шушы минутта дөньяда аннан да бәхетле, аннан да канәгать кеше бар иде микән? Кавынны кайчан кисәбез соң? Дидем мин Әмәтгалигә.
Кавынны без күптән кистек инде, диде ул аптырап. Син ашамадыңмы ни? Без бит синең өлешеңне калдырган идек. Егетләр, Габдрахманга калдырган кавынны кем ашады? Бүлмәдә кавынның исе генә калган иде инде. Түзмәдем. Крокодиллар, минем өлештән кем тыгынды? Дип кычкырып җибәрдем. Үзбәк картының чәй эчкәнен карап утыручы студентлар бахар кавынының исен сизеп кергәннәр икән. Кергәне берсе минем өлештән бармак очы кадәр генә кисеп алып, кавын тәмен татый торгач, күчтәнәч юкка чыккан. Варварлар, вҗданыгыз кая сезнең? Әйттем бит мин сиңа яшереп куй дип. Бу шул бүреләре көтүенә нәрсә җитсен соң, диде Баграт мине кызганып. Шит бүлмәләрдән җыелган студентлар әкренләп таралдылар. Тулай торак тынып калды. Без йокларга әзерләнә башладык. Газиз Хуҗа агайның ятарга исәбе юк иде әле. Ул Әмәтгалине каршысына утыртып, аңа ишарык яңалыкларын сөйләргә тотынды. Әмәтгали укырга кергәннән соң авылда 10ннан артык бала туган икән. 3 карт, 1 карчык бу дөньяны калдырып мәңгелеккә киткәннәр. Без фән кыясын кимереп яткан арада ярәшү иләнешү вазифасы Әмәтгалидән яшьрәк егетләргә күчкән. Газиз Хуҗа аганың сүз тәртибе тирән мәгънәле табигый композицияга буйсына иде. Ул башта туу-үлү шикелле яшәү дәврендәге иң мөһим вакыйгаларга кагылды. Аннан соң өйләнешү, һөнәрле булу ише кеше гомерендә тирән из калдыручы онытылмас хатирәләрне санап чыкты. Шушындый әһәмиятле хәлләр тәмамлангач кына көн сайын очрый торган гади вакыйгаларга күчеп китте. Җиләк-җимеш, мамык уңышлары турындагы сүз дә артта калды. Әңгәмә Мәскәү тормышы һәм безнең укуыбызга күчте. Инде сөйләшүнең темасы һаман тарая, конкретлаша иде. Ниһаять, гәпләшү гел Әмәтгали тирәсендә генә әйләнә башлады. Газиз Хуҗа аганың гамсез генә ләштит сатып утыручыдан рәсми кешегә әйләнеп китүен без сизми дә калдык. Ниһаять, ул сөаль алучы булып китте. Син инде, Әмәтгали, Башкаланың университет намлы иң зур, иң данлыклы мәдрәсәсендә укыйсың, әйеме? Әйе, шунда укыйм, Газиз Хуҗа ага. Укуыңның кадерен белеп, ата-анаң, кардәш ыруыңның үтенечләрен үтәп киләсеңме соң? Үтәп киләм. Әмәтгалинең җавабы сөаль алучыны тулысынча канәгатьләндермәде булса кирәк. Ул авылдашының өлгереше турында бездән дә сораштырып алды. Мәскәүгә китәр алдыннан синең әткәң белән бик озак сөйләшеп утырдык. Әткәң әйтте, Әмәтгалине тагын бер мәртәбә кисәт, хәлфәләренең сүзен тыңласын, кешегә сүз ирештермәсен, ялган сөйләмәсен, итәгатьле булсын диде. Син, Әмәтгали, шушы бурычларыңны да гадел итеп үтәп киләсеңме? Бу җинаять ачарга килгән прокурор түгелдер бит, диде Баграт минем колагыма. Мондый рәсмилек безгә көлкерәк тоелса да, Әмәтгали тикшерүгә ихлас күңел белән карый иде. Ул кунакның соңгы соравына җитди итеп җавап бирде. Үтәп киләм, Газиз Хуҗа ага. Сине мәдрәсәгә озатканда ишарак кешеләре әйткән әманәтне онытмагансыңдыр бит. Шул сүзләрне кабатлап чыгалы, Әмәтгали энем. Газиз Хуҗа ага мендәренә ята төшеп, авылдашының җавабын көтеп тора башлады. Әмәтгали безгә карап бер тын тартынып торды да, барыбер бу миңа бәйләнәчәк, тизрәк җавап биреп котылырга кирәк дигәндәй санап китте. Һәр эшкә изге ният белән генә керешергә, харамга ягылмаска, хәмер эчмәскә, гынах эш кыйлмаска. Әмәтгалинең җавабы кунакны канәгатьләндерде булса кирәк. Газиз Хуҗа аганың йөзе яктырып китте. Ул яңадан үтә гамсез мөлаим кешегә әйләнде. Әмәтгали, сиңа вә синең иптәшләреңә Эшарык җәмгыятенең фатихаларын тапшырам. Газиз Хуҗа ага бик зур эш башкарган кеше кыяфәтендә караватына сузылып ятты да 2-3 минуттан барынын сызгыртып йоклап та китте. Без йокы алдыннан һава суларга дип ишек алдына чыктык. Сез аны ничек таба алдыгыз? Аның тикшеренер өчен килгәнен белгән булсак, эзләп йөрмәгән булыр идек, дидем мин, сирен куагы астындагы эскәмиягә барып утыргач.
Ул икенче тукталышта ук төшкәндә, каршы килүче трамвайга утырып кире вокзалга кайткан. Анда үзбәкчә белә торган татар милиционерын очратып, хәлен сөйләп биргән. Милиционер аны тулай торакка ук китереп куйган. Без кайтканда, ул кавынын кочаклап ишек алдында утыра иде, диде Баграт. Мин бит кичкә кадәр дежурный янында аны саклап утырдым. Ничек күрми калганмын икән, дидем мин. Милиционер аны тулай торакка директор кабинеты аша алып кергән, диде Өметгали. Икенче көнне иртән Үзбәкстан постпредствосыннан Өметгалинең кунагын алырга машина килгәч кенә, Газиз Хуҗа аганы орден тапшыру өчен Верховный Совет президиумы чакырганлыгын белдек. Сигезенче бүлек. Баграт шәһәр тормышын тәнкыйтьләп, авылда яшәүне мактый. Шәһәрдә бусаганы атлап чыгу белән кесәгә керергә кирәк. Кесәңгә акча тутырып чыкмасаң, шәһәр сине үги итә. Акча түләп трамвайга утырасың, трамвайдан төшкәч метрога түлисең. Шәһәрнең кибетләре, кинотеатрлары, музейлары барысы да синең кесәңгә карап ымсынып торалар. Авылда айлар буе акчасыз яшәп була. Җимеш бакчаңда, сөт базда, икмәгең келәтеңдә, чача чыланда. Юк, егетләр. Авылда яшәүгә ни җиткән? Алай булгач, ник авылда яшәмисең? Дип сорый Өметгали. Баграт дәшми. Бу фәлсәфә Багратның акчасы беткәнлеген күрсәтә. Кесәсенә акча кергәч, бу турыда онытачак ул. Стипендия алган көнне Баграт гадәттә Горький урамын урап кайтырга ярата. Шушы кичкенә сәяхәткә Өметгалине дә, мине дә чакыра. Өметгали бармый, ул эшсез таптанып йөрүне хупламый. Мин дә баш тартам, чөнки шәһәргә чыгу белән Багратның кеше сыйлысы сыйланасы килә башлый. Үгетләп тә, тәнкыйтьләп тә безне күндерә алмагач, Баграт сүзен сүз итәр өчен бер үзе шәһәргә чыгып китә. Багратның бу ай стипендиясын ашаудан башка бер кая тотмам дигән сүзе бар. Шуңа күрә ул беренче очраган универмагка карамыйча уза. Икенчесе яныннан үткәндә, дустыбыз күз кырые белән генә витринага карап китә. 4-нче, 5-нче кибетләрдә Багратны туры юлдан яздыра алмыйлар. Кызганычка каршы, әдәм баласының ихтыяр көче кырычтан ясалмаган шул. Әгәр каһәр суккан 12-нче кибет очрамаган булса, шул 12-нче вәсвәсә мескеннең акчасын харап итә дә куя. Безнең заман кешесе әйберне кирәклектән генә алмый. Хатын-кызның күбесе, ирләрнең кайберләре эш пышканны басар өчен кибеткә бара. Шул баруда үзенә җафа булудан башка бер нәрсәгә ярамаган әйбер сатып алса, аның җаны тынычлана. Әгәр акылы бу әйберне алуга каршы килсә, аны нәфес битәрли башлый. Син башкалар кебек тырышасың, башкалар кебек акча табасың. Үзеңнең башкалардан ким түгел икәнлегеңне раслыйсың килсә, акчаңны кызганма. Ал бу әйберне, ал. Күрсеннәр, син алган әйберне, көнләшсеннәр. Баграт атна сайын я бәллүр пульверизатор, я исә маймыл рәсеме төшкән галстук, я булмаса алтын йөгертелгән җиз кием щеткасы күтәреп кайта. Бу әйбернең яшәргә кмачаулап, аяк астында аунап ятачагын Баграт белә. Шуңа карамастан, сатып алу чиренә каршы торырга аның көче җитми. Алган әйбернең зыяны 1-2 атнадан мәгълүм була. Бәллүр пульверизаторга түләнгән акча бүген ашалырга тиешле кәтлитнеке булган икән. Ни эшлисең? Аш яшәп булмый. Каян булса да әҗәткә акча табырга кирәк. Баграт эзли, йөри, таба. Стипендиядан тыш Баграт ай сайын шәһәрдә киоск тоткан әтисеннән акча ала иде. Әтисе җибәргән акчага өстәп, аңа армиядә хезмәт итүче абыйсы 200 сум салып тора. Мәскәүдә яшәүче апасы театрга билет алырсың дигән булып, энесенә 80-90 сумны барган сайын тоттырып җибәрә. Узган атнаны башкалага йомыш белән килгән кардәше студент халкына калория кирәк.
Арагвига барып, Цацеви, чахай били аша дип, Багратның кесәсенә берничә кыштырдык кәгазь тыгып киткән иде. Хәзер Баграт студентлар арасында иң мохтаҗ, иң акчасыз кеше. Аның җыйган бурычларын түләр өчен киләсе ярты еллык стипендия дә җитмәячәк. Кем уйлап чыгарган бу каһәр суккан акчаны? Кризис иң югары фазага җиткәч, Баграт киносценарий язарга утыра. Бары тик шушы юл белән генә бурычлардан котылып булыр дип уйлый ул. Ул төн йокламыйча Чарли Чаплин, Федерико Феллини, Юрий Нагибин, Давженко, Тенниси Уильямслар язган сценарийларны өйрәнеп чыга. Айлар буе башын күтәрмичә эшли. Ашаганы студент ашханәсендә бушлай бирелә торган ипи һәм шикәрсез чәй. Сценарий язганда үзенең кыйммәтле киемнәрен шкафка бикләп, минем яшел күлмәгемне сорап алып кия. Хәзер безнең Баграт курстагы иң ярлы, иң тырыш, иң дәрвиш студент. Сценарий язылып бетә. Баграт бик озак кинорежиссер Калаташвили белән очрашу артыннан йөри. Ниһаять, режиссер аны кабул итә. Сценарийын режиссерга тапшырган көнне Баграт данлыклы кешеләр арасында йомшак замшыдан тегелгән куртка киеп йөрү модага кергәнлеген белеп кайта. Берничә көннән аның өстендә поши тиресеннән тегелгән көрән куртка, җилкәсендә ярты еллык стипендиясын йотарлык бурыч. Бурычны үзенең киләчәген биреп алуы турында уйламый әле. Сценарий язылып бетү шатлыгыннан дусларын сыйлый, ә бурыч аяусыз. Данлыклы режиссер аның кул язмасын кире кайтарганда әйткән: «Иптәш Михтербашев, синең сценарийың куярлык түгел, әмма өметеңне үзмә, тырыш, эшлә, өйрән, син перспективалы егет», дигән. Перспективалы язмыш шундый авыр, шундый газаплы була шул. Киләчәктә сине шундый зур перспектива һәм бөтен дөньяны сокландырырлык дан көтеп торсын. Ә син һәр тиенеңне санап кысылып яшә. Алай яшәргә Баграт обыватель түгел. Ул иҗат кешесе, артист, богема. Баграт киләчәкнең дан, бәхет, уңыш алып киләчәгенә чын күңелдән ышанучы оптимист иде. Тугызынчы бүлек. Без укып яткан арада дөньяда күп нәрсә үзгәрде. Сугыш еллары бераз ераклашты, тормышлар сизелерлек дәрәҗәдә әйбәтләнде. Без үзебез дә үзгәрми калмадык. Бары тик Өметгали генә һаман ишарыктан килгәндәге килеш кала бирде. Ул баш каланың зур, катлаулы тормышы ургылып акканлыгын күрми дә, күрсә дә аңа әһәмият бирми иде. Өметгали йокысыннан елмаеп уяна. Күзен ачмыйча гына бер тын хозурланып яткач, әкрен генә тора да юынып керә. Шул арада Өметгалинең хуш исле яшел чәй кайнап чыккан була. Ул ишарык җимешләре белән озаклап, кәефләнеп чәй ичә. Конспектларын җыеп, портфеленә тутыра да, елмаюдан тукталмыйча, салмак кына атлап университетка юнәлә. Безнең Өметгали ашыга белми. Кая ашыгырга? Кабаланып яшәүнең ни тәме бар? Киләчәк ашыкмасаң да үз вакытында килеп җитәчәк. Шушындый әйбәт, хәзергелек мизгелен ташлап киләчәккә ашыгу арзанлы дуаманлык кына бит ул. Билгеле, киләчәктә аны дәрәҗәле урын, ихтирамлы эш көтә. Университетны тамамлагач, Өметгали туган ишарыгына кайтып, балалар укыта башлаячак. Моңа кадәр аларның кышлагында Мәскәүнең үзендә укып кайткан мөгаллим юк иде әле. Ишарыкта гына түгел, аларның районында да андый укытучы бар иде микән? Сәфәргали малае районнан беренче булып баш каланың иң зур, иң данлыклы уку йортына барып керде һәм аны тамамлагач, дәүләт гербы төшкән зәңгәр тышлы зур диплом алып, үзенең кышлагына кайтачак. Өметгалинең бу эше әти-әнисенә генә түгел, кардәш-ырукларына, кышлакка, хәтта бөтен районга дан өстәячәк.
Университетны тәмамлагач, үз-үзеңне илтифатлы тотып, күрсәткән ихтирамга лаеклы булырга тырышасы гына кала. Бусы киләчәктә. Уйлап карасаң, бүгенге көндә киләчәктән ким түгел бит. Данлыклы уку йортының студенты булу үзе ни тора. Өметгали әйбәт студент. Иптәшләрен ихтирам итәләр, дөньялар имин, яшәү рәхәт. Ник Баграт шикелле киләчәк куанышы белән каударланып яшәргә? Я булмаса Габдрахман шикелле үткән көннәрне сагынып ыфтанырга? Сынау вакытында бишле алу Өметгалигә зур бәйрәм. Өметгалинең эшлесе башкаларның дүртлесеннән татлырак була. Ул эшлегә дә чын күңелдән шатлана белә. Ник шатланмаска? Тырышып, көч түгеп укып алган хәләл эшле бит ул. Икеле билгесен безнең дустыбыз алмый, һәм алачак та түгел. Чөнки ул һәр лекцияны әһәмият биреп тыңлый, конспект яза, һәр сынауга җентекләп әзерләнә. Сәләте алай зур булмаса да, Өметгали ышанычлы студент иде. Ул вазифасын җиренә җиткереп үтәүче әйбәт укытучы булачак. Берничә елдан аны директор итәчәкләр. Әкренләп ул районның мәгариф бүлеге мөдиренә күтәреләчәк. Республиканың халык мәгарифе министрлыгына кадәр ирешсә дә, Өметгали эшен башкара алачак. Аның бар көче, бар сәләте көндәлек мәшәкатькә, бүгенге көн өчен яшәүгә тотылып бара иде. Бүгенге көндә безнең төп бурычыбыз Өметгали дөньяда укудан башка нәрсә барлыгын белми дә, белергә дә теләми. Киенеп ясанып йөрү егетне кызыктырмый, аны данлыклы университет студенты булу бизи. Күңел ачуда кирәк түгел аңа. Өметгалинең күңеле һәр вакыт ачык, шат, күтәренке. Чөнки һәр көнне, һәр сәгатьне аның теләге тормышка ашып бара. Алган стипендиясе Өметгалигә җитеп тора. Гел уку турында уйлап, уку уңышлыклары белән ләззәтләнеп яшәгән кешегә акча кирәклеге шактый кими. Кирәклегеннән ваз кичеп, барына риза булып яшәгән кеше төшенкелеккә бирелми, бәхетсезлеккә дә сирәк юлыга. Аның хыялы һәр вакыт куенында иде. Онынчы бүлек. Баграт белән Өметгали урта мәктәпне тәмамлагач, туры университетка килеп кергәннәр. Ә мин 7-дән соң 2 ел колхозда эшләдем, армиядә хезмәт иттем. Шул чакта бераз дөнья күрергә дә өлгергән идем. Университетка керү минем төп максатым түгел иде. Авариядан соң планнарым җимерелеп, теләгемә ирешүдән өмет өзелгәч, озак уйлап тормыйча, филология факультетына укырга кердем. Мәктәптә укыганда безне матур әдәбиятның уңай образларын кире образлардан айырырга гына өйрәттеләр. Әллә бу фәнне ярата торган укытучы туры килмәде, әллә әдәбиятны яратырга өйрәтү программага кертелмәгән иде. Бездән елдан-ел әдәбиятта художестволы уйлауның төп чарасы булып торган образларын таләп иттеләр. Матур әдәбиятның яшәү хакыйкати икәнлеген мин госпитальдә ятканда гына аңлый башладым. Очар кошлар белән биеклектә йөрү бәхетен югалту, сыңган сөякләр сызлавыннан да көчлерәк итеп йөрәкне әрнеткән чакта, китап миңа ярдәмгә килде. Китап белән киңәшеп тә, серләшеп тә була иде. Ул мине төшенкелеккә бирелмәскә, көрәшергә өйрәтте. Китап дөньядагы күп нәрсәнең серен ачты. Армиядан киткәч, сәламәтлегең җитми дип, мине үзем теләгән җиргә эшкә алмадылар. Филфак миннән баш тартмады.
аналар юмартлыгы белән ул мине күкрәгенә алып җылытты, юаныч бирде. Ләкин минем өчен филфакка керү акыллы, матур, кайгыртучан кызга яратмый өйләнү белән бер иде. Бу хакыйкатьне мин бик соң аңладым. Уку авыр иде, тырышырга, төн йокламыйча сынауларга әзерләнергә туры килде. Икенче курсны тәмамлаганда мин әйбәт укучы студентлар арасында идем инде. Өченче курска күчкәч, укуны тагын да яхшыртып була иде. Ләкин шушы елны миннән укытучы да, филолог та чыкмаячагын аңлый башладым. Укуның азагы якынлашкан сайын, минем ялгышуым ныгырак ачыклана барды. Филология факультетына укырга кергәндә, мин матур әдәбият яратуымны, әдәбият фәне белән шөгыльләнәсе килү дип аңлаганмын. Шушы ялгышу киләчәктә мине бәхетсезлеккә дучар итәчәк иде. Дөньяда күңелеңә ошамаган эш белән шөгыльләнүдән дә авыр җәза бар микән? Университетка керер алдыннан мин укып чыккач нәрсә эшләрмен дип уйлап карамаганмын. Башкалардан ким булып күренмәс өчен уку йортының данлыклырагына эләгергә тырышканмын. Аласы һөнәрем ихтыяҗыма туры киләме, юкмы, бу турыда уйламаганмын. Мин үземнең дилетантларча мавыгуны эшкә таләпкә, хаҗәткә санап ялгышканмын. Җир йөзендә ничәмә миллион музыка яратучы яши. Ләкин аларның меңнән бере дә музыкант була алмый. Чөнки музыка уйнау җаваплы эш, әмма укучыга күңел ачу. Әдәбият өлкәсендә дә нәкъ шулай. Университетка кергәнче мин бу хакыйкатьне аңлый алмаганмын. Беренче курсларда укыганда данлы университет студенты булу горурлыгы киләчәк турында баш ватарга урын калдырмаган. Әти-әниләребезнең гыйлемле кешегә шиксез ихтирам белән караулары да һөнәр сайлауга зыян китергән. Укымышлы булуны алар һәр вакыт беренче урынга куя килделәр. Алган белемне тормышта куллану турында кайгырту ул чакта юк иде әле. Укып чыккач, нәрсә эшләрмен икән дип, мин 3нче курска җиткәч кенә борчыла башладым. Педагогта булырга тиешле сыйфатлар миндә юк. Филолог булып язучылар иҗатын тикшерү мине кызыксындырмый. Мине һаман очу, ил гизү, давыллы тормыш үзенә тарта иде. Соңгы елда аякларым ныгып, култык таягымнан арынгач, авиация тормышын сагыну тагын да көчәеп китте. Авиациягә кадәр мин кая куйсалар, шунда эшли ала идем. Сабан сөрүдә ошады миңа, ылауга йөрүдә. Авылда яшәгәндә печән чабу, урман кисү шикелле авыр эшләр дә канәгатьләндерә иде. Әгәр очу эшен татып карамаган булсам, бәлки укытучылыктан да бәхет табып яши алыр идем. Мине шул күк биеклегендә яшәүне татып карау харап итте күрәсең. Әмәтгалинең кунагын каршылаган көнне теге мактанчык студент калай әтәш, диңгездә йөзү турында сөйләде дә, минем күңел тынычлыгымны җимереп, йөрәк җәрәхәтемә тоз сибеп китте. Ерак диңгезләр кичеп, ярларында пальма үскән атауларны күрәсе килү малай чактан бирле минем күңелемне тынгысызлый иде. Ул студентның сөйләгәнен тыңлагач, үсмер чактагы хыялым тагын яңарып китте. Йөрәгем бала чактагыдай ярсып тибә башлады. Дөресен әйткәндә, укуымны ташлыйсым килми иде. Көн сайын яңа фикер, яңа белем өстәлеп торган студентлар тормышы ошый иде миңа. Ләкин диплом алганчы китеп калмасаң, эшкә билгеләнү чигенә килеп җиткәч, бер кая китеп булмаячак. Университеттан китү мәсьәләсен ничек тә киләсе сентябрьгә кадәр хәл итәргә кирәк иде. Башкача тәвәккәллек җитмәгәндә, гомер буе үкенергә туры киләчәк. Туктале. Бу турыда мин Валерия белән сөйләшмәгән бит. Минем китүем турында ул нәрсә уйлый икән? Аның белән киңәшмичә, аның сүзен ишетми торып, эшкә тотынырга ярамас. 11 бүлек. Валерия мине консерваторияга орган музыкасын тыңларга чакырган иде. Скрипка, фортепиано, симфоник оркестр берген концертларны тыңлаганым булса да, моңа кадәр орган музыкасын ишеткәнем юк иде әле.
Кешенең зәвыгы бала чакта ук формалашып өлгерә ахры. Бала чакта ишеткән таныш көй яңгырады исә, тәнгә ток йөгергәндәй була. Бугазга кайнар төер килеп тыгыла. Мәскәүдә яшәгәндә композиторлар язган көйләр аңлашыла башлады. Аңлау белән ярату бер-берсеннән ерак тормый. Хәзер Грик, Бизе, Брамс, Шопен, Равель, Шуман, Сарасата язган көйләр дә халык көйләре шикелле дулкынландыра. Күңелдә әллә нинди ләззәтле сызлану уята ала иде инде. Рус композиторларын ни өчендер мин Европа композиторларыннан соңрак аңлый алдым. Мусоргский, Римский-Корсаков, Шостакович язган музыкаларны үзләштерү өчен әзерлек күбрәк кирәк иде. Университет студентларының культурасын күтәрү өчен күп көч түкте. Атнасына 2 мәртәбә безне данлыклы артистлар, музыкантлар, композиторлар белән очраштырып тордылар. Менә бүген дә Валерий белән лекциядән соң консерваториягә китмәгән булсак, зур театр артистлары белән очрашырга бара идек. Лекциядән соң китапханәгә кереп, киләсе семинарга әзерләндек тә, Герцен урамына чыгып, консерваториягә юл тоттык. Концерт башланыр вакытны көтеп, Чайковский һәйкәле янында концертка килүчеләрне карап тордык. Монда шәһәрнең иң нәзберек зыялылары җыела, диде Валерий. 3нче мәртәбә кыңгырау шалтыраганнан соң залга кереп утырдык. Ялтыравыклы күлмәк кигән хатын сәхнәгә чыгып, Бах музыкасы турында сөйләде. Музыка турындагы сүз әллә ничек тонык, хәтта мескен яңгырый. Мелодия кешенең сүз белән аңлатып булмаган катлаулы хисләрен кузгата. Шунлыктан музыкага тиң аһәңле сүз шигъриятта дә сирәк очрый. Ялтыравыклы күлмәк сәхнә артына кереп киткәч, тамашачылар алдына чал чәчле ябык карт чыкты. Карт музыкант урынына утырыр алдыннан фрак итәкләрен күтәреп куйды да, иелә төшеп, органның клавишларына басты. Стенага беркетелгән көмеш торбалардан шымлы, салмак авазлар агылып чыктылар да, түшәмгә бәрелеп, залга куелдылар. Тавыш 7нче кат күктән иңгәндәй тантаналы иде. Музыка минем көндәлек тормышымдагы тынгысызлыкны, фани дөнья вакчыллыгын җуеп алып китте. Тылсымлы тавышлар дөньясында мал, файда, өстенлек шикелле теләкләргә урын юк иде. Безнең көндәлек тормышыбызга әрсезләнеп кергән зур гаугалар, төрле гайбәтләр, акча табу мәшәкате каядыр китеп югалды. Органнан чыккан тантаналы илаһи тавыш ниндидер камиллек, рухи паклык, хыял дөньясына җитәкләп алып китте. Бу тавышлар: "Син адәм баласы, бу дөньяга син әзгә килгәнсең, онытма. Җир йөзендә зарури, файда дигән мавыгыдан тыш, хакыйкать һәм матурлык дигән биек кануни көчләр бар. Син адәм затыннанмы? Адәм затыннан булсаң, шул биек исемне исбатларлык итеп яши аласыңмы? Иманың бармы синең? Син соң яшәячәк кешеләргә истәлек калдыруга сәләтлеме? Үзеңнең адәм затыннан икәнлегеңне исбатлау өчен тормышны матурлауда җиң сызганып эшлисеңме? Синең яшәвең яхшылык ягына юнәлтелгәнме, әллә син үз иминлегең, үз хаҗәтең турында гына кайгыртасыңмы? Уйла шуны", дияләр кебек иде. Музыка ялганны кабул итми. Концерт беткәнче шушы сораулар тойгыларымны тетрәтеп, җилтерәтеп торды. Орган тавышы тынды. Концерт тыңлаучылар урыннарыннан кузгалдылар, без дә бер-беребезгә күтәрелеп карарга кыймыйча, әкрен генә урамга чыктык. Күн пальто кигән кеше каршыбызга килеп, Валерийның кулыннан тоткач сискәнеп киттем. "Валерий, әниең сине өйгә алып кайтырга кушты. Ярый, кайтырбыз. Башта Алекны Стромынкага илтеп куйыйк әле, Тимофей." Шофер Валерийның колагына нәрсәдер әйтте. Валерий теләр-теләмәс кенә миңа кулын сузды. "Тыныч йокы, Алик. Концерт турында иртәгә сөйләшербез." "Тыныч йокы, Валерий." Сабакташым машинага кереп утырды. Зур, көчле автомобиль урыныннан кузгалды. Машина кыйрыгындагы кызыл ут кабынып киткәч кенә сүземнең әйтелми калганлыгы исемә төште. Антракт вакытында ничә мәртәбә сөйләргә дип авызымны ачсам да, кайтканда иркенләп аңлатырмын дип, ниятемне озату вакытына калдыра килдем. Шушы каһәр суккан машина Валерийны миннән айырып алып китә дә, сүзләремне әйтергә ирек бирми. Инде ничә тапкыр.
Урам ягындагы тәрәзәләрдән саргылт яктылык сирпелә. Юридик факультет бинасы янындагы йортның икенче каттагы тәрәзәсеннән өстәл янында ашап утырган гаилә сурәте чагылып китте. Мин иртән чәй эчеп киткән килеш, көн буе бер валчык ризык капмаган идем. Урам почмагындагы азык кибетенең ишеген ачып, башымны тыктым. Бушаган шешәләрне әрҗәгә тутыручы кыз минем якка карамыйча гына кисәтте. Кибет ябылды. Тамак ялгарлык берәр нәрсә калмадымы соң? Сатучы кыз көне буе эшләп алҗыган иде, шулай да ачуланмады. Менә бер шешә кымыз бар. Минем колагымда һаман Бах, Гендель музыкасы яңгырый иде әле. Кымыз сүзен ишеткәч, башкорт далаларында йөргән йылкы көтүләре, тау кабыргасына кырын ятып, курай тартучы түгәрәк йөзле башкорт егете күз алдымнан узып китте. Рәхим итеп, шул шешәне бирегез әле. Эшкә кермичә генә сатучы кызга акча суздым. Сатучыларга без җылы сүзне бик сирәк әйтәбез. Башкала кибетләрендә эшләүчеләрнең хезмәтләре авыр. Алар тырышалар, көненә берничә мең кешенең күңелен күрәләр. Кичкә таба тәмам арып алҗыйлар. Сатучы кыз кулыма авыр шешәне китереп тоттырды. Кызның хөрмәте күңелне йомшартып җибәрде. Әллә кызның урамга чыкканын көтеп торып, Валерияга сөйлесе сүзләремне аңа сөйлим микән? Юк, дөньяда әйбәт кешеләр күп булыр. Валерия бер генә, түзәргә кирәк. Халыкның тамаша йортларыннан таралган вакыты. Метро вагоны тәти киенгән кешеләр белән тулган. Кымыз шешәсен кочаклаган килеш, вагон почмагындагы буш урында музыка кузгаткан катлаулы тойгыларга изрәп, тулай тракка кайтып барам. Сокольники станциясына җиткәч, метродан чыктым да кымызымны тутып Стромынка урамына таба киттем. Мин бәхетле, минем кымызым бар. Валерияң юк, бусы иблис коткысы. Урамда минем шикелле соңга калып кайтучылардан ара-тирә яшь җилбәзәкләр генә күренгәли. Трак бинасы каршысында үскән сирен куаклык астында аулак эскәмия бар иде. Шул эскәмиягә утырып, саф һавада ашыкмыйча гына ерак бабаларым яраткан батырлар эчемлеге белән хозурланыйм әле дидем. Шешә авызын каплаган калай бекене эскәмия тактасының читенә эләктереп, кымызны аска таба тарттым. Төнге тынлыкта гөрселдәп атылган тавыш ишетелде. Куак астында уышып торган кыз белән егет читкә ташландылар. Икенче мизгелдә кемдер калтыраган кулы белән якамнан эләктереп алды. Син аттыңмы, хулиган? Баграт, нишлисең монда? Икебез бер юлы килеп җибәрдек. Харап булды. Шешәдә бер йотым кымыз калмаган. Әллә нинди каһәр әзерлекли мине бүген. Шешәне куак эченә томырдым. Ашысы килүне су белән бастырып, одеял астына кереп яткач кына күңелемә акыллы фикер килде. Кымызымны кибеттән чыгу белән берәр аулаграк җир табып ичәсем калган икән. Поездда кайтканда чайкалудан шул дәрәҗәгә җитеп күпергәндер инде ул. Минем әле һаман кымыз эчеп караганым юк. Уникенче бүлек. Без Валерия белән күптән дуслашкан идек. Бу кыз икенче курста укыганда ук минем диккатемне яулап алды. Хәзер инде минем шатлыгым да, кайгы хәсрәтем дә Валерияның мөнәсәбәтенә бәйләнешле иде. Ул көнне без лекция беткәч, җәяүләп Ударник кинотеатр янына килеп туктадык. Валерия квартираларына кереп тиз генә ашап чыкты. Әнисе бу дәрес әзерләргә бара икән дип уйласын өчен ул конспектларын да алган иде.
Дәфтәрләрне подъезд саклаучы милиционерда калдырып, шәһәргә юнәлдек. Эстрада театры каршысына Мәскәү елгасының бетон ярына беркетелгән дебаркадерга су трамвае килеп туктады. Алик, әйдә утырабыз. Валерия кулымны кысып тотты да трамвайга таба йөгерә башлады. Икенче мизгелдә мин аны очыртып, дебаркадерга таба алып киттем. Без борт аша атлап керүгә, су трамвае урыныннан кузгалды. Рубкага беркетелгән репродуктордан елга өстенә дәртле җыр агыла. Яр буенда күңел ачып йөрүче яшьләр безгә кул булгыйлар. Трамвай үзәк парк ярларын узып, әле яңа төзелеп беткән Лужникидагы үзәк стадионга якынлашты. Каникул вакытында мин 2 ай стадион төзүдә таш салучы булып эшләгән идем. Үз көчем кергән корылманы күргәч түзмәдем. Колизей зурлыгы һәйкәл салып куйдык узган каникулда, дидем. Биек очышларың, данлы төзелеш корылмаларың белән исемең тарихка кереп кала инде. Минем генә тарих битенә керерлек эш башкарганым юк әле. 2 ел Берләшкән Милләтләр бинасында яшәү тарихи вакыйга түгелмени? Дидем мин. Валерия бераз уйлап торды. Юк, тарихи вакыйга түгел. Мин анда әтиемнең икмәген ашап яттым. Дөресен әйткәндә, әтием кызы булып кына яшәү туйдыра башлады. Әти-әни күләгәсеннән чыгып, үз даным өчен көрәшә башлыйсым килә. Университетны бетергәч, үземнең шәхес икәнлегемне испатлау өчен Мәскәүдә калмыйча юри еракларга китәчәкмен. Күпмәгә, дидем мин. Гомергә. Егет кеше булсам, мин синең шикелле тузан эчеп утырмас идем. Мин Джек Лондонның геройларын яратам. Аның китапларындагы сәяхәтчеләр, моряклар акылымнан яздыралар мине. Алик, әгәр син шул Джек Лондон геройлары шикелле тормыштагы вакчылыкка төкереп, сәяхәткә чыгып китсәң, мин бәхетемә чыдый алмыйча үләр идем. Валерия, дидем мин кабынып китеп. Шушы көннәрдә мин су трамвае Герцен белән Огаревның ант иткән урыны Воробьев тауы итәгенә килеп туктады. Шушы көннәрдә мин синең нәрсә эшләргә җыенганыңны беләм. Валерия минем терсәгемә ябышып ярга төшә башлады. Син шушы көннәрдә очрашуга кул селтәп, сынауга әзерләнергә утырмакчы буласың. Китәргә җыенып йөрүем турында сөйлесе килү теләге кинәт юкка чыкты. Күңелемә авыр шым кереп утырды. Бәлки, шушы кызга ошар өчен генә мин укуымны ташлап, диңгезгә чыгып китәргә хыялланып йөри торганмындыр. Без яр буеннан читкәрәк китеп, яшел чирәмлеккә барып утырдык. Елганың теге ягында утлар кабына башлады. Стадионда пневматик чүкеч белән таш ваталар. Чүкеч тавышы кинәт туктап калды. Тынлыкны бозып, стадионнан сулдарак Новодевичье зираты ягыннан хатын-кыз елаган тавыш ишетелеп китте. Мин сулышымны кысып тыңларга керештем. Әллә шул зиратка күмелгән мәйет җир астында ятуның михнәтенә зарланып елыймы? Кайбер тарихчылар безнең каршыдагы монастырь чиркәвенең базына әсир итеп Мәскәүгә китерелгән Сөембикә күмелгән дип сөйлиләр. Бәлки шул бәхетсез хатын шулай елыйдыр. Менә мин кич утырып сынауга әзерләнәсе урынга, шушы үз сүзле чибәр кызның капризына буйсынып, елга яры буенда онып ятам. Без ир затлары үзебезне хатын-кызлардан акыллырак, сәләтлерәк итеп күрсәтергә тырышабыз. Сугышта армия, фронт белән җитәкчелек итү безнең кулыбыздан килә. Сәясәт өлкәсендә без үзебезне суда йөзгән балык кебек сизәбез. Шуңа карамастан ирләр бер вакытта да хатын-кызлар шикелле көчле булып, алардагы җаваплылыкны өсләренә ала алмый. Җир йөзендә яшәүчеләрнең барысы да ана балалар. Бала чакта синең язмышың ана кулында. Егет булып җиткәч тә син сөйгәнең белән очрашканчы гына үзеңне мөстәкыйль сизәсең. Яшәү дәврендә ниндидер илаһи көч туктаусыз синең язмышыңны хатын-кызлар кулында тота. Мин сискәнеп киттем. Валерия чәнчә бармагын сагайып кына минем аяк балтырындагы җәрәхәт эзенә тигереп карады. Авыртамы? Юк, авыртмый. Син сугышта катнашмагансыңдыр бит. Нишләп яраландың? Булды инде. Батыр ярасыз булмый диләр бит. Минем йөрәгемдәге яраларым аягымдагыдан да тирәнрәктер әле, дидем мин шаяруга күчеп. Валерия карашын кызылга буялган каурый болытларга күчерде. Эш пыша, Алик. Менә син тормыштан тәм табып, киләчәккә зур планнар кырып яшисең. Хәтәр эштә яраланып, тәнеңне бизәкләргә өлгергәнсең. Мин көн сайын әбиемнең: "Валерия, нигә шул паңны ашамадың?
Әниемнең: "Валерия, әллә акылыңнан шаштыңмы? Яшел күлмәк белән кем кызыл туфли кия?" шикелле үгетләреннән башка бер нәрсә ишетмим. Сабакташым терсәгенә таянып чирәмгә ятты. Аның чәче беләгемә тиде дә, йөрәгемне ярсытып типтерә башлады. Минем белән очрашканда да эчең пошамы? Пыша, Алик. Әллә нишләп яшәүнең бер кызыгы да юк. Иртән тору белән иртәнге аш турында кайгыртырга кирәк. Аннан соң төшке ашны ашарга әзерләнәсең. Кичкелекне ашагач, йокы вакыты килеп җитә. Ашаудан бушаган арада башка кешеләрдән калышмыйча киенү турында кайгыртырга кирәк. Яшәвең өчен яшәү булсын өчен эшләргә, хезмәт кешесе булырга кирәк дип тукыйлар. Күрдем мин ул эш өчен үлеп яшәгән кешеләрне. Аларның күбесе хезмәтенең акчасын гына күрә. Әгәр андый кешеләргә эшләмичә тик ятсагыз күбрәк түләячәкбез дисәләр, икеләнеп тормыйча эшләрен ташларлар иде. Минем эш хакы, эш даны шикелле нәрсәләрдән чистартылган биек хезмәт табасым килә. Әгәр хезмәтнең андые табылмаса, яшәү я гел бәйрәм булсын, я туктаусыз көрәш. Мин башкача яшәргә риза түгел. Яшәүмени бу дип аяк тибеп кычкырасым килә. Нилектән бәхетле була алмыйм икән мин? Яшәү тоташ бәйрәм булмый. Озакка сузылган бәйрәм туйдыра. Эш хакыда кирәк нәрсә, эшнең ләззәте өчен генә эшләп буламы икән, белмим. Ашыйсы килә бит. Шәрә йөреп тә булмый. Валерия башын күтәреп, бер тын миңа карап торды да кычкырып көлде. Син, Алик, күпне күргәнсең, күп беләсең. Синең күп белүеңнән дә, белгән нәрсәләреңнән фәлсәфә ясавыңнан да минем эчем пыша башлый. Син яшәмисең, яшәү турында кагыйдә чыгарып, шул кагыйдә белән тукланып торасың. Валерияның сүзләре минем йөрәгемә килеп кадалды. Мин үзем дә бу турыда бераз сизенә идем. Күңелеңә ошаган кешене үзең теләгән сыйфатларга төрәсең дә, әкренләп аның чын сыйфатларын күрми башлыйсың. Мин Валерияга идеалымдагы кыз сыйфатларын биреп бетергән идем инде. Шуңа күрә башын теземә салып чирәм өстендә чалкан яткан чибәр кыз белән минем хисләремдәге гүзәл арасында бернинди аерма юк шикелле тоела иде. Сүзләрнең ачырагын сайларга тырышып, мин: "Билгеле, синең эшең пошарга тиеш. Син бала чагыңдагы кебек курчаклы уйнавыңны дәвам итәсең. Аермасы шул, синең хәзерге курчакларың тере кешеләр. Бар нәрсәне чәйнәп авызыңа салалар. Курчак шикелле киендереп, сәдәфләреңә кадәр эләктереп торалар. Көч түгеп, интегеп тапкан акчага алган икмәкне ашап карасаң, яшәү рәхәт тоелыр иде. Бер башлагач, эчемә җыелган тойгыларны ачып бетерергә ниятләгән идем, соңгы чиктә ничектер тыела алдым. Синең очрашуың да эш пошканнан гына бит, дидем. Алик, синең хәтерең калдымыни? Минем бер дә хәтереңне калдырасым килмәгән иде. Юк, калмады. Синең ише чибәрләр әйткән сүзнең мәгънәсенә әһәмият биреп тормыйлар. Матур кызлар сөйләгәндә музыка тыңлаган шикелле, аның яңгыравын гына ишетәләр. Хәзер Валерийның хәтере калды. Ул читкәрәк шуышып утырды. Егетләрнең барысы да бер төсле. Синең дә башкалардан аермаң юк. Хәзерге заман егетләренең лыгырдаудан башка бер нәрсә кулларыннан килми. И Алла, нигә болай ишем пыша икән? Нигә күңелсез икән миңа? Новодевичье зираты янындагы кызыллык сүнде. Караңгылык куера башлады. Яр буена салынган биналарда утлар кабынды. Ленин тау ягында кемнәрдер сөйләшәләр. Шуларның берсе кычкырып көлде. Тау итәгенә төшеп килүче кешеләрнең аяк тавышлары ишетелде. Ниндидер чит телдә сөйләшеп килүче егетләр һаман якынлашалар. Менә алар яныбызга ук килеп җиттеләр. Яныбыздан узып киткәндә бер егет иелебрәк безнең якка карады да тукталып калды. Сәлам, Лера, эшләр барамы? Сәлам, Леон, бара. Үзеңнекеләр ничек? Уртачарак, Лерочка. Яшәү алсу да түгел, зәңгәрләнми дә, күп вакыт соры килеш тора. Син дә соргылтлыкка зарлангач белмим, кем генә дөньяны балкытып яши икән. Сөйләшкән чакта Леон безнең якка таба атлаштырып куя иде. Хәзер инде ул яныбызга ук килеп җитте. Валерияның кызыксынуын күреп, егет чирәмгә утырды. Алар миңа аңлашылып бетмәгән жаргонда әңгәмә алып баралар иде.
Егетнең сөйләшүендә әле күптән түгел рус телен үзләштергән Европа кешесенең акценты сизелә. Киеменә үз-үзен тотуына карап, аның университетта укучы чит ил студенты икәнлеген аңлап алдым. Мин урынымнан кузгалдым да метрога алып баручы сукмакка чыктым. Алик, син мине ташлап китәсеңмени? Валерияның тавышында ясалма үпкәләү, хәтере калганлыгын күрсәтергә азаплану сизелә иде. Ташлап китмим, калдырып китәм, дидем мин, ачуымны яшәрергә тырышып. Килеп утырган егетнең якасына ябышасым, аны җиргә ягып таптыйсым килә иде. Шушы бәгыремне көйдергән көнләшү хисенә бирешмәс өчен, җияүлеләр сукмагыннан читкәрәк китеп, метро станциясына таба йөгерә башладым. Вагон эченә кергәндә дә Валерия янына әйләнеп кайтып, теге егетне куып җибәрәсе, хисләремне ачып саласы килү басылмаган иде әле. Үземне кулга алып, тулайтыракка кайтып киттем. Шул аерылышудан соң мин аны очратсам да, күрмәмешкә салышып, исәнләшмичә узып китә башладым. Ул яныма килсә, тизрәк китү ягын карыйм. Соңгы вакытта ул минем исемә сирәгрәк төшә башлады. Унынчы бүлек. Бүлмә ишеген ачуга Баграт кычкырып җибәрде. Сөенечле хәбәр. Я, нинди хәбәр? Дидем мин. Былай гына әйтә торган яңалык түгел. Сөенчесенә нәрсә бирәсең? Кавказ тауларының карын, Кара диңгезнең суын. Аларда әс күренсә, Әмәтгалинең пышын маучанлыгын өстәп бирәм, дидем мин. Я, сузма, минем кибеткә барасым бар, диде Әмәтгали. Әйтим инде алай булгач. Декан безгә сынауларны Ширәм җиргә китүчеләр белән бергә тапшырырга рөхсәт итте. Без җәйге каникулга 2 атнага алдан кит алабыз. Бу сөенечле яңалык иде. Уку никадәр мавыктыргыч булса да, җәйгә таба ял итәсе, авылыңа кайтып туганнарыңны күрәсе килә башлый. Рәхмәт, зур эш эшләгәнсең. Сынауларны биргәч, без Ширәм җиргә дә китә алабыз. Анда бармасак, ярты ай ял бер дә зыян итмәс. Мин Багратның аркасыннан каккалап алдым. Нигә ашыгырга? Вакыт җиткәч тә өлгерербез әле. Әмәтгалинең сүзе безнең кабынып киткән энтузиазмга салкын су сипкәндә итте. Абдрахман, ишеттеңме? Ул бит шаярта гына. Юк, шаяртмыйм, диде Әмәтгали. Сынавымны кешеләрдән алдан бирәм дип кабаланасым юк. Борынгы шәрык хакимнәре шикелле, Әмәтгали һәр вакыйганың үз вакытында, үз юлы белән чишелгәнен ярата. Вакыйгага катнашып, аның барышын үзгәртү аның гадәтендә бөтенләй юк иде. 3 ел эчендә күп нәрсә үзгәрде. Беренче курстагы авыл малайлары хәзер кыланчык башкала студентлары булып киттеләр. Чәчләрен тасма белән үреп йөрүче авыл кызлары 3 ел эчендә әллә нинди прическалар ясарга өйрәнделәр. Аларның кайберләре Италия артисткасы Джина Лолабриджидага охшарга тырышып, күкрәкләрен тырпайтып, юрга ат шикелле атлап йөри башлады. Егетләр авылдан алып килгән бер катлылыкларын салып ташлап, битләренә башкала егетләренең ясалма гамсезлеген элде. Һәр студент әйбәт, яисә яман якка күпмедер үзгәрде, шымарды, яңа гадәтләр, яңа кыланышлар үзләштерде. Әмәтгали генә үзенең Өчарык авылыннан алып килгән гадәтләре белән гамсез генә яши бирде. Аның табигый мөлаемлыгы, дөньяга шәрык философлары чакыруы сәер күренсә дә, аңлаган кешене сокландырырлык иде. Ундүртенче бүлек. Беренче трамвай Яузы яры буендагы парктан чыгып, дөбердәп, тулай торакка таба килә башлау белән мин йокыдан уяндым. Ятагымнан сикереп төшеп,
Баграт янына бардым. Баграт шалкан яткан килеш, авызын киң ачып, тирән итеп сулыш ала. Аның кара бөдрә чәче бүселеп маңгаена төшкән. Бер тын уятырга кызганып, икеләнеп торганнан соң, беләгеннән кысып тотып җилтерәттем. Сәгать 5, Баграт, торасыңмы? Бик иртә түгелме соң? Торасы килмәгәнлеген дустым сорауга яшерергә азаплана иде. Баграт киенгән арада кухняга чыгып чәй кайнатырга утырттым. Китап дәфтәрләремне җыеп әзерләп куйдым. Йоклый бит, җир тетрәп түшәм җимерелә башласа да, вакыты җитми урыныннан кузгалмас, диде Баграт, Өметгалигә төртеп күрсәтеп. Без иркенләп чәй эчтек, конспектларыбызны күтәреп урамга чыктык. Урам себерүчеләрнең эшләре кызган вакыт иде. Сирәк-мирәк кенә таңнан торып, ниндидер җитди йомышка ашыгучылар күренә. Төнге сменада эшләп иләренә кайтучылар очрый. Ара-тирә мәхәббәт тойгысыннан эреп, таң атканын сизми калган гашыйклар күренгәләп китә. Сокольники паркына кадәр җәяү бардык. Парк капкасыннан керү белән яңа салына башлаган Кушма Штатлар күргәзмәсенең гөмбәзе күренде. Ярым сфера формасындагы павильонны саргылт пыяладан төзегәннәр иде. Капиталистлар эшне кире яктан башлыйлар икән. Бу павильонны түбәдән башлап төзеделәр, диде Баграт. Нигездән башлап төзесәләр, төзү материалын кран белән өскә күтәреп торырга кирәк булыр иде. Алар аны җирдә җыеп, домкрат белән генә күтәрттеләр бит, дидем мин. Мәктәптә укыганда мин бит архитектура институтына керергә хыялланып йөргән идем. Ни өчендер университетка килеп кердем. Бу минутта Баграт университетка керүенә үкенгән шикелле күренә иде. Кеше йөри торган җирдән читкәрәк китеп, аулак куаклыкны сайлап үләнгә яттык. Бергәләп кабатлыйбызмы? Айрым кабатлау әйбәтрәк булыр, диде Баграт. Кеше укыганда гел башка нәрсә турында уйлап утырам мин. Баш очыбызда өзелеп сандугач сайрый. Сузылып ятып, күз талганчы күкнең зәңгәр чиксезлегенә карыйсы килә. Тизрәк сынау мәшәкатеннән арынасы килә. Эх, хыялый дөньяга чумып шунда яшәргә. Шушы теләкне җиңеп, тарихи грамматика конспектын ачтым. Дәфтәрнең беренче битеннән үк яртылаш кына язылган сүзләр, әллә нинди сәйер билгеләр, кыскартулар күренә башлады. Шушы тамгаларга карап, моннан 9 ай элек тыңлаган лекцияларны искә төшерергә тотындым. Шулай рус теленең гасырдан гасырга ничек үзгәргәнлеген күзәтеп утырганда, әтием белән урманга чикләвек җыярга барган чак исемә төште. Әти, бераз бөкрәя төшеп, яшь имәннәр арасыннан куелыкка кереп бара. Аның гражданнар сугышыннан алып кайткан ревматизмы елдан-ел көчәя иде. Һава бозылыр алдыннан әтинең йөрәге авырта, буыннары сызлый. Көзге яңгырларда, ташу вакытларында аяк-куллары таш булып ката да, әти мескен урыныннан тора алмыйча интегә. Әле дә биле авыртканлыктан башын күтәреп өскә карый алмый. Аяк буыннарының шыртлавы миңа ишетелеп тора. Әти агачлык арасыннан гамьсез генә атлый бирә. Ара-тирә як-ягына каранып ала. Җирдән бер тотам үлән йылкып алып, агач ботагына элеп куя. Әти, нигә агач ботагына үлән эләсең? Дип сорыйм мин. Билге куймый барсак, кайту юлын ничек табарбыз соң? Мин ул үләннәрне әти пышыга кышкы азык булсын дип киптерергә әле дип уйлыйдым. Кызык та инде бу әтиләр. Урманга кергәндә үк чыгу ягын кайгырталар. Ә менә мин 5 елга сузыласы белем урманына керер алдыннан чыгу юлын карарга онытканмын. Әтинең тәҗрибәсе миңа да ярап куйды. Тарихи грамматиканың сукмакларына төрле билгеләр куеп барам. Хәзер шул билгеләргә карап, лекцияның эчтәлеген исемә төшерәм. Берничә сәгать башыбызны күтәрмичә тарихи грамматиканы кабатладык. Ниһаять Баграт дәфтәрен чирәм өстенә ташлады. Бер нәрсә аңламыйм. Рус теле булай да катлаулы, өстәвенә онытылып беткән иске кагыйдәләрне чыгыштырып, башыбызны диңкетәләр. Әйдә, кан таратып бераз йөреп килик. Сукмакка чыгып йөгерешеп киттек. Алан җиргә тезелгән пинг-понг өстәлләре янына килеп чыккач, икебез бер юлы дәррәү туктап калдык. Әллә бер генә партия уйнап алабызмы? Багратның карашында ялвару күренә иде.
Юк, уйный башласак, дөньябызны онытачакбыз. Сынаулар беткәнче уенны калдырып торыйк. Баграт белән без пинг-понг уйнаганда танышкан идек. Ул якшәмбене сер бирергә теләмичә көне буе көрәштек. Бер кабынып китсә, Багратны туктатып булмый. Аның өчен җиңелү белән үлү арасында аерма юк. Мин дә теннис ракеткасы тотып, дошман каршысына бассам, үземне кулыма кылыч алып, атакага барган кеше итеп сизә башлыйм. Бәлки, минем тамырларымда да киң далаларда кылыч белән юл салып йөргән җитез, азатлык сөюче борынгы төркиләр каны сакланып калгандыр. Урыныбызга әйләнеп кайттык, кабатлауга керештек. Кара әле, Габдрахман, күңелемә бер кызык фикер килде. Әгәр без күлмәкләребезне алышып кисәк, малыбыз бер бөртек артмый. Әгәр фикеребезне алышсак, фикер байлыгы икеләтә зурая. Гаҗәп нәрсә бу, әйеме? Диде Баграт. Үзем таптым дип уйлый күрмә тагын. Бу фикерне Спиноза исемле философ синнән 4 гасырга алдан әйткән, дидем мин. Караңгы төшеп, тирәбездә паркка ял итәргә килгән кешеләр әйләнеп йөри башлагач, без конспектларыбызны җыеп, тулай тракка кайтып киттек. Көчем тотылып беткән көннәрдә үземне бәхетле сизәм мин. Эшеңне арыганчы эшләп, ял итүдән дә ләззәтле кичереш бар микән? Тырышып эшләп, эштән канәгатьлек алганда, яшәү шатлыгын, тормыш төгәллеген сизә башлыйсың. Бишенче бүлек. Әмәтгали сынау бирергә керешкәнче, без имтиханның азагына килеп җиткән идек инде. Борынгы рус әдәбиятын тапшыргач, курсны тәмамлап, каникулга кайтып китә ала идек. Сынауларны бетерү миңа аеруча куанычлы булачак. Көнбатыш Европа әдәбиятын мин деканның үзенә тапшырдым. Билгә куяр алдыннан ул зачет кенәгәмне актарып карады. Рахманкулов, сез нинди җәмәгать эшләре алып барасыз? Стотком члены, факультетның ДАСАФ председателе. Соңгы экзаменыгызны 5-легә бир алсагыз, фәнни совет утырышында сезне Ленин стипендиясына күчерүне карарбыз. Уңыш телим. Деканның сүзе уйланырга мәҗбүр итте. Мәктәпне 5-легә тәмамлап чыкканнан соң, отличник булуның кыенлыкларын аңлый башлаган идем инде. Мәктәптә укыганда отличник булуы әллә ни авыр түгел. Университетта ул җиңеллек бетте. Монда хәтер яхшы булганлыктан гына 5-легә укып булмый башлады. Программаны тулысынча үзләштерү өчен күп чыганаклар өйрәнергә, хәтсез өстәмә материал укып барырга кирәк иде. Һәр фәнне 5-легә тапшырып бару өчен барлык вакытыңны, бар көчеңне гел укуга гына тотып бетерергә кирәк иде. Хәзер бит Ломоносов чоры түгел. Һәр фән буенча искиткеч күп мәгълүмат, кагыйдәләр тупланган. Шунлыктан барлык фәннәрне тигез алып барырга көч тә, вакыт та җитми. Көчен төрле якка таратмыйча, бер генә тармакка әһәмият биреп, максатына таба үз сукмагыннан гына барган кеше, билгеле, күпкә ирешә ала. Әгәр инде отличник исемен таксалар, шул исемне югалтудан куркып, һәр фәнне тигез куасың. Шунлыктан көчең таркала, яраткан фәнеңне тирәнәйтергә вакыт калмый. 4-ле белән 5-ле арасында барган акыллы укучы 3-ле алса да әллә ни кайгырмый. Ә синең 5-леләрең арасына 4-ле килеп керсә, йокың югала, дөньяның яме бетә. Шушы хакыйкатьне аңлаганнан соң, университетта тарих, әдәбият, философиядан башка фәннәрне көчәнмичә генә үзләштереп барырга исәпләгән идем.
Деканның вәгъдәсе мине бишле алу көрәшенә ташланырга мәҗбүр итте. Әгәр стипендиант итсәләр, вагон бушатырга йөрүдән котылып булыр иде. Уку шактый арыткан иде инде. Шуңа карамастан, соңгы сынауга ныклап әзерләнә башладым. Бу сынауны да бишлегә тапшырасым килә иде. Ни өчен һәр халык үзенең тарихын белергә тырыша икән? Борынгы рус әдәбияты тарихын кабатлаганда мин бер яңа фикергә юлыктым. Үткән заман тарихын аңлау киләчәккә бару өчен мөһим. Узгандагы ялгышлыкларны белү киләчәктә аларны кабатламас өчен кирәк. Үзең яшәгән чорны дөрес бәяләү өчен дә тарихны белү әһәмиятле. Гомумән, адәм баласы үзенең каян килеп чыкканлыгын белмичә тынычланып яши алмый. Ата-баба, бабаларның бабалары эшләгән эш, алар кылган гамәлләр белән дә горурланасы килә. Русның борынгы әдәбиятын кабатлыйм. Моннан 1000 ел элек булган вакыйгалар минем күз алдымнан үтеп торалар. Менә борынгы славяннар урманнарны яндырып, төп казып, иген игәргә урын әзерлиләр. Салам түбәле тәбәнәк өйләрнең ишекләреннән төтен бөркелеп чыга. Хатыннар ирләренең аудан кайтуларына аш әзерлиләр. Ләкин кызганычка каршы, урысларның иген игеп, ауга йөреп тынычлыкта яшәүләре тарих битләрендә сирәк очрый. Аларның тарихы сугыш, яу, кан кыю, тоташ яулап алулар турында сөйли. Туктаусыз сугышып тору аркасында күпме халык кырылган. Күпме авыллар, зур шәһәрләр көлгә әйләнгән. Халыкларның еллар буе эшләп, көч түгеп тапкан маллары сугыш вакытында юкка чыгып килгән. Күпме ахзар, күз яше китергән шул каһәр төшкән сугыш. Борынгы рус әдәбиятын кабатлап утырганда күңелемә Геродотның сүзе килеп төште. Тарихны гел җиңүчеләр яза килгәннәр. Бәлки, халыклар үз тарихларын үзләре язар өчен шулай рәхимсез кан түккәннәрдер. Җиңелүчеләр тарих язу бәхетенә ирешә алмаганнар шул. Татар тарихын колонизаторлар язган. Алтынчы бүлек. Сынауны башкалардан соңрак тапшыру күп яктан файдалы. Имтихан алучы арыгач бик төпчемний башлый. Билетлар саны әзәя, кайбер үткер студентлар бар билетка да җавап әзерләп тормыйча, шул калган билетлардагы сорауларны гына үзләштереп өлгерәләр. Борынгы рус әдәбияты буенча сынау бирү сәгате килеп җиткәч, җиңел юл белән тапшыру өчен информация җыеп йөрүче кызлар имтихан алучының профессор Гудзенко икәнлеген ишетү белән тиз генә таралып беттеләр. Китер алдыннан бер кыз әйтте: "Дүшәмбе көн башка экзаменатор булачак. Гудзенко төпченергә ярата. Ул саранның өчлесен алу өчен дә материалны баштан аяк белергә кирәк." Кызның сүзләре миңа көлке тоелды. Бу кызлар кабатларга иренәләр. Кайсы профессорның ничегрәк сынау алганлыгын төпченеп йөреп вакытларын әрәм итәләр. Ныклап әзерләгән кешегә сынауны кем алса да барыбер. Аудиторияга хан заманыннан калган күн портфелен күтәреп, профессор Гудзенко килеп керде. Ашыкмыйча гына сынау билетларын өстәлгә таратып ташлады. "Ну, күгәрченкәйләрем, рәхим итегез." Бүлмәдә тынлык урнашты. Берәүнең дә башлап чыгасы килми иде. "Сез сынау бирергә килмәдегезмени, күгәрченкәйләрем?" диде профессор. Мин өстәл янына килеп, иң өстә яткан билетны кулыма алдым. 21-нче билет, беренче сорау. Батыйның 1237 елда Рязань каласын җимерү турындагы повесть, дидем дә кинәт тукталып калдым. В лето 6745. Во второе на 10 лета по принесении чудотворного Николина образа из Корсуни, приеде безбожный царь Баты на русскую землю со множеством вой татарскими и ста на реке на Воронеж близ Рязанская земля. Батының Рязань каласын җимерү турындагы легенданың беренче җөмләсен яттан белсәм дә, мин аны бер генә мәртәбәдә тулысынча укып чыкмадым.
ныгытма төзү, кораллану урынына рязанлыларның бала чага шикелле икона белән азапланулары минем ачуымны китерә иде. Тәрегә маңгайларын бәрә-бәрә чукынырга, батыйны куып җибәргәч тә өлгерерләр иде әле. Нигә инде шул Никола иконасы белән мавыгырга? Батыйның Рязанны җимерүе урысларның татар илчеләрен үтерүгә бәйле иде. Урыс тарихчылары шушы кыргый җинаятьне юри татарны йырткыч итеп күрсәтү өчен яшергәннәр. Каушап калуымны күргәч, профессор миңа ярдәмгә ашыкты. Сорауы авырмы әллә? Сорауы әллә ни түгел, җавабы авыр. Алай булгач, башка билет алыгыз. Башка билет алсам, җавабы никадәр яхшы булса да, 5 куелмаячак иде. Миңа 5-дән ким алырга ярамый. Шушы соңгы 5 минем тормыш шартларымны үзгәртеп, укуымны җиңеләйтергә тиеш иде. Браз икеләнеп торганнан соң әйттем. Рөхсәт итсәгез, мин сынауны бүген бирмәс идем. Алай булгач, мин сезгә вакытлыча гына 2 куеп торыйм. Киләсе очрашуда әзерләнеп килсәгез, төзәтермен. Онытмагыз, күгәрченкәем. Хәзер инде сез миннән башка экзаменаторга борынгы әдәбиятны тапшыра алмыйсыз. Уңышлар телим. Мин бер сүз әйтә алмадым. Елга аша чыкканда күпер җимерелеп упкынга төшкән кеше хәлендә идем мин. Күңелемнең бер почмагында минем бәхетсезлегемә читтән генә карап торучы ниндидер чит бәндә: "Менә эләктеңме? Шул кирәк сиңа. 5 көткән идең. Дускаем, дөньяда 2 билгесе дә була. Аны да татып карау кирәк. Борын чиеп йөрмәскә файдалы була ул 2 алу", дип үртәп торган шикелле иде. Баграт урыныннан күтәрелеп өстәл янына килде. Профессор, гафу итегез, Рахманкулов программаны 5-гә белә. Ул моңа кадәр дә гел 5-гә генә укып килде. Сорагыз, ул нинди сорауга да җавап бирәчәк. Сез аның адвокатымыни, күгәрченкәем? 2нче килүендә мин Рахманкуловтан отличникка куелган таләп белән сораячакмын. Профессор әзерләнеп утыручы студентларга таба борылды. Тагын кем җавап бирергә әзер? Он 17-нче бүлек. Мин чыкканда университетның ишек алдында абитуриентлар кайнашып йөри. Алар үзара әллә нинди ясалма күтәренкелек белән сөйләшәләр. Үзләрен моңа кадәр акыл ияләре ирешә алмаган даһиларча тоталар. Университетның һәр ташы абитуриентларның күңелендә ихтирам тойгысы уята. Монда йөргән кешеләр аларга ниндидер тарихи шәхес булып күренә. Озакламый Чеховны, Герценны, Лермонтовны күргән шушы данлыклы биналарда дәрес тыңлый башлагач, алар үзләре дә дан казаначаклар. Эх, яшьлекнең татлы өметләре, бер катлылыкның бәллүр хыяллары. Урамга чыктым. Маховой урамында Ленин китапханәсенә таба машиналар ташкыны. Кремльнең Арсенал манарасына турылап, Маховой урамын, аннан соң Манеж мәйданын үттем. Александр бакчасының коймасы буендагы тротуарга менгәндә сыбызгы тавышы ишетелде. Борылып тавыш килгән якка карадым. Кызыл чырайлы таза милиционер бармак изәп мине чакыра иде. Яшәүдән туйдыгызмыни? Ачыгабыз. Сезнең аркада чак кына авария булмый калды. 5 сум штраф. Милиционер квитанция кагазы сузды. Мин кесәләремне актарып, булган акчамны учыма җыйдым. 4-5 бакыр һәм 2-3 көмештән башка кесәмдә җилләр уйный иде. Мәгез, учымдагы акчамны милиционерга суздым. Давай паспортыңны. Милиционерның шелтәсе һаман көчәя иде. Эшләгән җиреңгә язып, арт сабагыңны укытыйм әле. Түш кесәмнән алып, зәңгәр тышлы студент билетын милиционерга суздым. Укып карагач, милиционер билетны кире кайтарып бирде. Җыен ачыгабыз аңгыраны шушы йортка җыйганнар. Язып та торасы юк, барыбер чара күрмәячәкләр, диде дә борылып китеп барды. Учымдагы акчаларны кире кесәмә салдым да бакчага кердем.
бакча уртасындагы аллеядан Кызыл мәйданга таба кешеләр агымы әкрен генә мавзолейга шуышып бара. Мин, тантаналы итеп атлап баручы кешеләр ташкыны аша кичеп чыгып, Кремль стенасы буенда үскән юка агачлары астындагы аулак эскәмиягә барып утырдым. Эскәмиянең икенче башында пөхтә киенгән, ябык гәүдәле карчык кояшта әлсерәп утыра. Карчык күзләрен яртылаш йомып, еракта калган яшьлек хатирәләре дөньясына чумган. Ул мине күрмәде дә ахры. Эчкә таба иңеп кергән иреннәрен кыймылдатып, ул үзенә үзе нәрсәдер сөйли, ара-тирә шатлыксыз гына елмаеп куя. Эх, еллар үтә. Еллар үткән саен тәҗрибә өстәлә. Тәҗрибә өстәлгән саен энергия кими. Мин уйлыйм, дөньяда бер нәрсә дә бушка бирелми. Яшәү дәверендә алган һәр нәрсә өчен тулысынча түләргә кирәк. Хәтта яшәүнең үзе өчен дә түләмичә булмый. Шатлыкны кайгы-хәсрәт түләп, белемне сәламәтлеккә алыштырып, байлыкны җан тынычлыгы, ваемсызлык бәрабәренә түләүсез берни юк бу дөньяда. Белемне, тормыш тәҗрибәсен без яшьлекнең чәчрәп торган кайнар энергиясына алыштырып алабыз. Әгәр яшьлек чорында картлардагы тәҗрибә булса, картлык чоры үзенең тәҗрибәсен яшьлек энергиясе белән бергә куллана алса, ниләр генә эшләмәс иде адәм баласы. Сынауга әзерләнүгә без никадәр көч түктек. 7 кат үлчәп, 1 кат кисәргә минем түземлегем җитмәде. Сынау башлану белән чыгып билет алдым. Әзерләнеп нитеп тормыйча җавап бирә алырмын дип. Психик атака, мактану харап итте мине. Эскәмия каршысындагы ширәмлектә җим чүпләп йөрүче күгәрченнәрне эзәрлекләүче сабый бала мине күргәч туктап бераз карап торды да, кәкре аяклары белән алпан-тилпән атлап чүп савытына таба юнәлде. Зур шәһәрнең гөжләве агачлык аша бакчаның бу почмагына да саркып керә иде. Таң беленә башлау белән таш йортларда яшәүче җан ияләре асфальт урамнарга, киң мәйданнарга чәчеләләр. Алар иртәдән кичкә кадәр туктаусыз атлыйлар, эшлиләр, сөйләшәләр, ашыйлар, алдашалар, ләкин никадәр тырышсалар да, авыл кешеләре шикелле бер-берсе белән тойгыларын тоташтырып яши алмыйлар. Бәлки, мин дә шушы ашыгу, кабалану аркасында хыялымны югалтып, адашып калганмындыр. Авыл башындагы яшел ширәмлектә, инеш буе тугайларында аунап үскән малайның яшьлек хыяллары шушындый идеме соң әле? Ул малай минме икән соң? Каршы түтәлләге кызыл чәчкәгә бал кырты килеп кунды. Биек таш йортлар, завод биналары аша ничек үтеп керә алган ул? Машина төтененә ысланып үскән чәчәкләрдә ширбәт бармы икән соң? Шушы тузанлы чәчәкләрдән ширбәт җыйгач, юл табып кире умарталыкка кайталырмы ул? Бал кырты бөҗәккәем, таш гигантлар, адаштыргыч урамнар арасында ширбәт эзләп йөрергә синең ничек йөрәгең җитә? Ә мин адаштым менә, җаным адашты. Мин дә, белем ширбәте җыйгач, җиңел генә үз юлыма чыгармын дип, шушы гигант лабиринтка килеп кергән идем. Он 18-нче бүлек. Шыңгыз Батый ханнарга, татар-монголларга карата минем ишемдә әллә нинди капма каршылыкка баткан кайнар тойгылар яши иде. Шунлыктан сынау алучыга татар-монголлар турында үз фикеремне сөйләргә курыктым. Запорожье шәһәренең кичке мәктәбендә укыганда украиннар, руслар, яһудлар арасында мин бердән-бер татар идем.
2 ел буена минем башка милләттән булганлыгымны беркем телгә алмады. Татар дип беркем миңа кырын карамады. Гадәттә, классташларыңның мөнәсәбәте синең өлгерүеңә, коллектив куйган таләпләрне ничек үтәвеңә бәйле. Иптәшләреңә күпме яхшылык күрсәтә алсаң, алар сиңа шул кадәр ихтирам кайтарып бирәләр. Бу яктан минем зарланырга хакым юк иде. Шулай тыныч кына укып йөргәндә, бер көнне татар-моңгол золымы чорын өйрәнергә керештек. Ул дәресне мин гомергә оныта алмаячакмын. Укытучыбыз Ульян Андреевич карлыккан тавыш белән сүз сайын басым ясап дәрес сөйли. Алар малсыз кешенең баласын, баласыз кешенең хатынын, хатынсыз кешенең үзен алып коллыкка сата торган булганнар. 200 елдан артык рус халкы күз яше, ак-зар, канлы җәберләү эчендә яшәгән. 2 гасырга сузылган татар-моңгол игысы шәшәк атып утыручы рус культурасын юкка чыгарып, рус дәүләтенең алга баруын туктатып торган. Мин башымны иеп, иптәшләремә карарга куркып утырам. Укытучы әйткән һәр сүз агулы ук булып йөрәгемә кадалып тора. Әйтерсең, мин үзем класста дәрес тыңлап утыручы иптәшләремнән ясак җыючы. Аларның туганнарын, әти-әниләрен куллыкка сатучы. Дәрес беткәч коридорга чыктым. Иптәшләрем төркем-төркем җыелышып, нәрсә турындадыр сөйләшеп торалар. Башка вакытта мин аларның арасына кереп, сүзгә кушылып китә идем. Бүген ни өчендер иптәшләрем янына барырга кыюлыгым җитмәде. Караңгырак почмакка барып постым да, тизрәк кыңгырау шалтыравын көтә башладым. Иптәшләрем янына барсам, алар миңа: "Габдрахман, без сине дус күреп йөрибез. Синең бабаларың ерткычлар, безнең халыкка нинди зыян китергәннәр бит. Кабахәтләр, безнең әбиләребезне куллыкка сатып йөргәннәр", дип әйтерләр кебек тоела иде. Ул көнне мин мәктәптән өйгә дә ялгыз кайттым. Укытучы сөйләгән сүзләр юл буе минем колагымда яңгырап торды. Ә мин акланырга тырышам, дәлил эзлим. Мин бит татар-моңгол нәселеннән түгел, татар дигән исемне миңа ялгыш такканнар. Мин Идел буе болгарлары нәселеннән. Вөҗдан бу дәлилләрнең ышандырырлык түгеллеген белгертә. Намус әйтә: "Акыллым, син милләтеңнән баш тартырга дәлил эзлисең түгелме соң? Татар син. Татар булып тугач, үлгәнче татар булып яшәячәксең. Әдәм баласы милләтен үзе сайлап ала алмый. Син үзеңнең нинди милләттән икәнлегеңне аңлап өлгергәнче инде шул милләт вәкиле булып куйгансың. Габдрахман урынына Иван дип атаган булсалар, синең эчке һәм тышкы сыйфатың үзгәрер иде микән? Милләт мәсьәләсе дәүләтнең сәясәтенә бәйле. Син инде 12 ел рус арасында яшисең. Шушы дәвердә синең татарлыгың җуелмас тамга булып сиңа тагылып йөрде. Батыйның Рязань каласын җимерүе турында укымыйча харап булдым. Шушы фикер бер үк сүзләрне кычкырып утыручы бызык патефон шикелле күңелемдә туктаусыз кабатлана иде. Ни өчен шул бердән-бер сорауны укып карамадым икән? Укый алмадым мин аны. Мин рус, үзбәк, грузин, украин студентлары белән бер аудиторияда лекция тыңлыйм. Алар белән бер тракта яшим. Рус колониясе булган Татарстанда татар халкы нефть чыгара, ашлык үстерә, яңа шәһәрләр төзи. Яшәү тәҗрибәсе һәр милләткә тигез мөмкинлек, тигез хокук бирелгәнлеге турында сөйли. Тарих битендәге татарларның кансызлыгы, татар-моңгол золымы чорындагы вахшилекләрне куерту кемгә, ни өчен кирәк булгандыр инде? Күрәсең, колониаль шартларда тоту өчен кирәк. Минем интернациональ вөҗданым моңа каршы иде. Шул теманы үткәндә кичергән эчке газаплануларымны бик озак оныта алмадым. Җәйге каникул вакытында без Баграт белән Кара диңгездәге берәр портта йөк тияүче булып ялланырга җыенып йөри идек. Багратның мускулларын ныгытып, диңгезчеләр тормышы белән якыннан танышасы килә. Ул диңгез темасына сценарий язарга хыяллана иде. Минем мускуллардан тыш, киләсе елга кадәр кесәләремне дә ныгытып куясым килә иде. Хәзер инде бу планны җиңел генә эшкә ашырып булмаслыгы ачыкланды. Минем сынау биргәнемне көтеп, Багратның Мәскәүдә ятасы килмәс. Көтәргә риза булса да, мин аны көттерергә тиеш түгелмен. Хәзер нинди дә булса нияткә килергә дә,
урыннан торып, шуны эшкә ашырырга керешә башларга кирәк. Эшкә тотыну буталчык фикерләрдән котылырга ярдәм итә. Мин урынымнан кузгалырга өлгерә алмый калдым. Башымны күтәреп, аяк тавышы килгән якка борылып карадым. Чуалган җепкә охшаш очсыз уйларым бер мизгелгә югалып калдылар. Эскәмия каршында Голливуд фильмнарындагы артисткага охшаш бер кыз басып тора иде. «Бу урын бушмы?» – диде ул, гаҗәп матур итеп елмаеп. «Буш, рәхим итегез». Мин читкәрәк шуышып утырдым. Кыз сул кулы белән күлмәк итәген төзәтеп алды да минем яныма килеп утырды. Карчык капыл гына урыныннан торды. Бала чүп сала торган урынына актара иде. Карчык аны җилтерәтеп Кремльнең Боровицкий капкасы ягына таба алып китте. Бу кызны минем икенче күрүем иде. Лекциядан чыккач, Стромынкага кайту өчен метрога төшеп килә идек. Баграт минем кабыргама төртте. «Абдрахман, карале!» Үскә күтәрелүче эскалатор баскычындагы кыз кино кадры шикелле минем күз алдымнан шуышып узып китте. Кыз китте, сүрәте калды. Бу нәкъ минем идеалым. Бу кызны мин җир астыннан булса да эзләп табачакмын. Баграт кыз китеп югалган якка карап тора башлады. «Моннан чибәррәкне очрату белән аны онытачаксың», – диде Өметгали. «Юк, егетләр, теләсәм дә оныта алмаячакмын. Сихерләде бу мине. Төшләремә кереп интектерәчәк», – диде Баграт, хискә бирелеп. Багратның чынлапмы, шаярыпмы сөйләгәнлеген аңлавы кыен иде. Без аның кинәт кабынып китеп, дөрләп яна башлавын белә идек. Шуңа күрә аның бу сүзләрендә шаяртуга санап, күлдек тә, университет хәлләренә күчеп, сынауга әзерләнү турында план корырга тотындык. Гаҗәпкә, кызның тышкы кыяфәте минем хәтеремдә дә сүрәтләнеп калган булып чыкты. Күз салу белән мин аны танып алдым. Тагын бер хәл мине гаҗәпкә калдырды. Мәскәүдә еллар буе йөреп тә таныш кешене капыл гына урамда очратып булмый. Күзгә бер генә мәртәбә чагылып киткән кешене болай очрату күңелдә ниндидер шом кузгатып куйды. Кыз матур иде. Саргылт чәч ташкыны дулкынланып җилкәләренә агып төшкән. Калынрак күренсә дә, үтә матур итеп уелган алсу иреннәр, озын, куе керфекләр астына яшеренгән серле зәңгәр күзләр. Шәрә тәнгә киелгән юка йон пуловер кызның өскә таба күтәрелеп торган калку күкрәгенә, бил нечкәлегеннән аска таба салмак кына киңәеп киткән яңбашларына сыланып, гәүдә сылулыгын сүрәтләп тора. Шибәр кызларның матурлыкларыннан уялып, кешегә туры карарга кыймыйча йөргәннәре бар. Бу кызның үз-үзен тотуы киресенчә. Мин шибәр, шибәрлегем кимер дип саранланып торасым юк. Мәгез, ымсынып карагыз, ләззәтләнегез дип торган шикелле иде. Мин матур кызлар кузгаткан катлаулы хискә бирешмәскә тырышам. Ләкин никадәр тырышсам да, матурлык тудырган ләззәтле дулкынлануга каршы торырга көчем җитми. Дулкынлану миннән көчлерәк. Кызларның матурлыгына сокланганда, мин бераз җиңеләйгән шикеллерәк күренә идем булса кирәк. Йөргән кызларым минем матурлыкка чамасыз соклануымнан файдалы нәтиҗә ясап алалар иде. Матурның да матуры булмасам, бу йылкыш булай шашынып сокланмас иде. Матурлыгымның кадерен белим әле. Мондый шибәрлегем бар чагында бу хәчтерүш белән очрашып, базарны төшермәскә кирәк. Миңа ким дигәндә 3 мәртәбә Советлар Союзы герое тиңдер, дигән фикергә килеп тәртәләрен боралар иде. Гәрәбә чәч минем сокланып караганымны сизсә дә, борынын чөймәде. Ул, әйдә, соклана бир, сокланудан минем матурлыгым кимеми, артагына, ләкин бел, минем өчен егетләрнең поты бер тиен. Шушы кыяфәттә ул тәкәббер генә утыра бирде. Біраздан башын чайкап, чәч дулкыннарынан маңайын әрчеде дә, озын керфекләрен тибрәтеп, сәгатенә карап алды. Сәгатькә кайчан карыйлар? Мин бу кызның кемне дә булса көтеп утырганлыгын аңладым. Егетен көткән кыз янында сырпайып утыру әдәпсезлек иде. Шуңа карамастан мин, кузгалып китә алмыйча, ара-тирә кызга күз сирпеп кенә караштыргалап утыруымны дәвам иттем. 10-15 минут вакыт үткәч,
Тарих музее ягыннан бер егет килеп чыкты. Ул ашыгып безгә таба атлый иде. Егет безгә якынлашкач, мин аны танып алдым. Шибәр кыз көткән егет, Әмәтгалинең кунагын каршылаган көнне минем белән ашханәдә утырган студент Феликс иде. Кызны күрү белән Феликс минем шикелле хисенә бирелеп җибеп төшмәде. Аның адымнары әкренәеп китте, йөзенә гамьсезлек билгесе чыкты. Минем танышымның кыяфәте: "Син шибәр, бу турыда бәхәсләшеп торуның кирәге юк. Әмма минем синнән дә шибәррәкләрне күргәнем бар", дигән фикерне чагылдыра иде. Уртак тәкәллефсезлек буларны якынайта иде булса кирәк. Кыз да Феликсны күргәч урыныннан сикереп тормады. "Килмәсәң дә бик исем китмәс иде әле", дигән сыманрак итеп, ашыкмыйча гына яңагын Феликсның ирененә терәп алды. Шушы ритуал беткәннән соң гына Феликс минем якка борылып кулын сузды. "Минем Элеонорам кем белән утыра икән дип уйлап киләм. Таныгач шатланып киттем. Сине күптән күрәсем килә иде." "Нора, син танышмы? Минем дустым Гап. Валлаһи, тагын оныттым исемеңне. Гафу ит." "Габдрахман", дидем мин, Феликска ярдәмгә килеп. "Нора", диде Феликсның җанашы елмаеп. "Сез гарәп түгелсездер бит?" Елмайганда күренеп киткән сирәк тешләр дә Элеонораның матурлыгына зыян китерә алмыйлар иде. "Гарәп түгел, фарсы", дидем мин шаярып. "Феликс, фарсылар борынгы Грециядә яшәгән халыкмы әле? Фарсылар турында минем ишеткәнем бар кебек тоела." "Фарсылар, Норочка, борынгы греклар белән сугышкан халык. Хәзер алар Иранда яшиләр", диде Феликс елмаеп. "Феликс, син бар нәрсәне беләсең. Күпне белүең просто минем саруымны кайната." Сөйләшү бу юнәлешкә борыла башлагач, мин урынымнан кузгалдым. "Хушыгыз, минем барасы җирем бар иде." "Кая шыгасың? Сине күрер өчен мин 2 мәртәбә Стромынкага бардым." Феликс әҗәткә алган акчаны оста итеп минем кесәмә тыгып куйды. "Киләсе шимбәдә мин Одессага китәм. Читтән торып укуга күчмәкче булам. Диңгезгә кире кайтырга ниятләдем. Саф һава, романтика, маҗаралар, экзотика. Киттекме бергә?" Соңгы сүзләрен Феликс ничектер тылсымлы итеп әйтте. "Белмим шул", дидем мин. Феликсның тәкъдиме кинәт кабызып җибәргәнне сизеп. "Ул һәр очраган кешене шулай йөзү эшенә урнашырга кудалап йөри инде", диде Элеонора. "Диңгезчелек тә булдымы һөнәр?" "Диңгезчелек, Норочка, алтын һөнәр", диде Феликс кызның фикерен инкар итеп. "Беренчедән, диңгезчегә зарплатага өстәп син ярата торган валюта түлиләр. Икенчедән, бу эштә ир-атның иң чыдамы гына эшли ала. Өченчедән, Мөхәммәд пәйгамбәр җирдәге җәннәт ат сыртында, гакыл китабы битендә һәм кызлар кочагында дигән. Әгәр ул заманда сәяхәткә пароход белән йөрү булса, Мөхәммәд беренче урынга пароходны куйган булыр иде. Шулай итеп, Мөхәммәд сәяхәтне беренче, укуны икенче, ә кызлар кочагын бары тик 3нче урынга гына куйган. Бу турыда син ничек уйлыйсың?" "Синең Мөхәммәдең кеше алдында кызларны 3нче урынга куйса да, 70 хатын тоткан кара надан булгандыр әле. Ирләр изге булып сөйләшергә генә яраталар", диде Элеонора. "Диңгез турында ныклап сөйләшәсем килә. Син кайчан Стромынкага киләсең?" дидем мин Феликска. "Дездемона җибәрсә, хәзер үк барыр идем. Рөхсәтсез китә алмыйм, язмыш аның кулында." Феликс кызга ымлап елмайды. "Дүрт ягың кыйбла. Бөтенләй китсәң дә сүзем юк." Элеонора карага буялган авыр керфекләрен күтәреп миңа карады. Аның бу карашында, менә күрәсезме, үземнең алтыннан кыйммәт матурлыгымны шушы иблис кулына тапшырып, харап кына булдым инде, дигән корбанлык сизелә иде. Бу егеткә Алла ярдәм бирсен инде, дип уйладым да саубуллашып метрога киттем. Феликсның коткысы бу юлы күңелем әрнеп юаныч эзләгән чакка туры килде. Диңгезгә китү турында мин чынлап уйлый башладым.
19 бүлек. Борынгы рус әдәбиятын Баграт дүртлегә тапшырып кайткан иде. Мине уятыр өченме ул профессор Гудзенконы хурларга тотынды. 5-6 студентка икеле куйды. Хәзер аларга стипендия бирмәячәкләр. Марат Щеголовтан башка беркем бишле ала алмады. Щеголов рус әдәбияты күгендә калкып чыгачак зур талант иде. Беренче курсларда укыганда ук аның мәкаләләре әдәби журнал битләрендә күренә башлады. Сәләте һәм сәламәтлеге белән Белинскийга охшаш Щеголов университетны тәмамлагач озак эшли алмады. Әдәбиятта якты эз калдырып, тиздән Ваганьков зиратына күчте. Бишле артыннан куып гомеребез үтә, егетләр, дидем мин. Мин бүген укуын ташлап, диңгез эшенә китүче студентны очраттым. Әллә безгә дә шуңа ияреп китәргә инде? Каникул вакытында ярый торган эш ул. Мин риза, диде Баграт. Читтән торып укуга күчәргә дә исәбем бар, дидем мин. Моңа кадәр бу турыда уйланмасам да, иптәшләремә фикеремне әйткәч, бу ният ничектер көчәеп китте. Әмәтгалигә бу фикер бөтенләй ошамады. Читтән торып уку стационарга җитми инде. Килеп китеп кенә укучыларның күбесе диплом алу өчен генә йөри. Диплом өчен генә укучылар стационарда да җитәрлекле ул. Йөзү эшендә укырга вакыт табып була диләр. Шуңа өстәп анда саф һава, дөнья күрү куанышы, экзотика, романтика, кешенең дәрәҗәсен күтәрә торган авыр җаваплы эш. Мин иптәшләремә Феликсның сүзләрен кабатлап, йөзү эшенең алтын сыйфатларын санап киттем. Котырма, соңыннан үкенерсең. Университетны бетерү белән сине аспирантурада калдырачаклар. Акыллы кеше шундый перспективаны зимагурлыкка алыштырамыни? Баграт мине чын күңелдән үгетли башлады. Тузан баскан кагыйдәләрне ятлап, гомер уздырасың килми, дидем мин. Кулларым исән чакта ирләр өчен эшләп карыйсым килә. Диңгездәге давылны, тропикның кайнар, караңгы төнен үз күзем белән күрергә хыялланам. Мәрҗән атавында үскән пальма яфраклары кыштырдавын ишетү үзе генә нитра. Баграт мине тагын үгетләмәкче иде, Әмәтгали аркылы төште. Үгетләмә, безне үртәр өчен генә сөйли ул. Китсен. Йөзү эшенең нужасын татып карагач, күрерсең, бик тиз урап кайтыр. Җаны теләгән йылан ите ашаган диләр. Үгетләмә. Әмәтгали дөрес әйтә иде. Моңа кадәр мин күңелемне юатыр өчен генә кылана идем. Әмәтгали үземне фаш иткәч, сүземне сүз итү өчен чын күңелдән китүне якларга тотындым. Бергәләп китик, Баграт. Тагын бер филфак студенты бара. Ул университетка кергәнче берничә ел диңгездә йөзгән. Эш почетлы, акча төшә ди. Уйлап кара, Баграт. Башка юл белән ничек син дөнья күрә аласың? Без бит бикләнеп яшибез. Укуны бетереп, эшкә билгеләнгәч бер кая китеп булмас. Башлы күзле булып алсак, китү тагын да катлаулана. Теләмәсәгез кыстамыйм, әмма мин китәргә ниятләдем. Әгәр шушы хыялымны тормышка ашырмыйча калсам, гомергә үкенәчәкмен. Мин дә уйлап карармын әле. Дөньяга чыгарлык бер сценарий язасым килә. Шуны язганчы башка бер нәрсә турында да уйлыйсым килми. Университетны тәмамламыйча Багратның бер кая китмәячәге билгеле иде. Аның уйлап карармыны мине юатыр өчен генә әйтелгән иде. Синең кылануың һавадагы тырнага карап, кулыңдагы чыпчыкны очыру инде. Әмәтгали минем хәтеремне калдырудан курыкмый иде. Үкенәчәксең, бәлки син арыгансыңдыр. Борынгы рус әдәбиятын тапшыр да каникулга кит. Ял ит, көз җый. Әгәр аннан соң да ниятең үзгәрмәсә, китәрсең. Диңгез синнән качмас. Белмим, нинди мәгънә табарсың икән дәрвиш булып йөрүдә. Ярый, уйлап карармын әле, дидем мин, дусларымның хәтерләрен калдырмас өчен генә. Мин китәргә ниятләгән идем. Бәлки чыннан да ялгыша торганмындыр. Ни өчендер ялгышмыйча, гел дөрес итеп, гел тыныч тормышта гына яши алмыйм мин. Нинди көч, нинди каһәрле вәсвәсә юлдан яздыра мине. Нигә каршы тора алмыйм мин шушы мавыгуларга?
20 бүлек. Авиациядән киткәндә дә иптәшләрем «Китмә, ялгышасың» дип үгетләгәннәр иде. Мин аларның сүзен тыңламадым, киттем. Үкендем соңыннан, нык үкендем. Очу эше миңа эше иде. Очучылык һөнәрен мин дөньядагы бер һөнәргә дә алыштырмас идем. Шулай чын күңелдән шатланып кына яшәгәндә, безнең экипаж аварияга очрады. Мин 3 ай госпитальдә яттым. Госпитальдән чыгар алдыннан сәламәтлегемне җентекләп тикшерделәр дә, очу эшенә ярамыйсың дигән катгый карарга килделәр. Ул чакта мин очмыйча яшәүне яшәүгә санамый идем. Госпитальдән чыгу белән очу эшендә калдыруларын сорап, полк командиры исеменә рапорт яздым. Берничә көннән полк командиры полковник Трошкин мине штабка чакыртты. Сез бала-чага шикелле кыланасыз, лейтенант Рахманкулов. Бу килеш сезгә һавага күтәрелергә кем рөхсәт итсен? Аксыйсыз, нервларыгызга зыян килгән. Вестибуляр вегетатив сизгерлегегез зәгыйфләнгән. Миегез селкенгән. Мин сезне штаб эшенә билгелим. Сәләтле кеше штаб эшендә тиз күтәрелә ала. Сәламәтлегегез арулангач, кире очу эшенә кайту мөмкинлеге дә бар. Бу эш сезгә ошарга тиеш. Уйлап карагыз. Китәргә ашыкмагыз. Киңәшем шул. Мин штаб эшенә күчәргә риза булмадым. Полк командирының кабинетыннан чыгу белән кире очучылыкка кайтаруларын сорап, корпус командиры исеменә рапорт яздым. Корпус командиры полковник Трошкин әйткән тәкъдимне кабатлады. Шуннан соң мин һава көчләре командующийына мөрәҗәгать иттем. Рапорт кире полкка әйләнеп кайткач, замполит чакырып алып кисәтте. Әгәр тагын бер мәртәбә рапорт язып гауга куптарсаң, без сине аэродром саклау ротасына билгеләячәкбез, диде. Аңа каршы әйтмәскә кирәк иде. Мин түзмәдем. Бүген үк оборона министры исеменә рапорт язам, дидем. Әллә бу бераз җиңеләйгәнме дигән кыяфәттә замполит бер тын текәлеп карап торды да: Моресьев үрнәге сугыш вакытында кыйммәтле иде. Синең тавыш куптарып, очу эшенә кире кайтаруларын даулап йөрүең мине шикләндерә. Бу гауга очучыларга түләнгән озын акча аркасында түгел микән, диде. Шул ук көнне демобилизацияләүне сорап рапорт яздым. Мин юләр шушы юл белән замполиттан үч алам дип уйлый идем. Исәпләп карагач, бу кыланышның гап-гади дуамаллык, башсызлык булганлыгын соңга калып булса да аңладым. Үчне мин үземнән алдым. Инде аксамый башладым. Сәламәтлегем шактый әйбәтләнде. Төннәрен йоклый алмый интегүдән дә арындым. Бары тик үземнең дуамаллыгымнан, эшне уйламыйча эшләүдән генә арына алмадым. Бу гадәт минем табигатемдәдер мөгаен. Бәлки ул гүргә кергәнче интектерер. Яңа эшкә күчеп, яңача яши башлау турында план кору гына җиңел. Яңа җиргә күчеп, күнегелмәгән эшкә тотыну бик катлаулы нәрсә. Бу хакыйкатьне мин авиациядән киткәч аңларга мәҗбүр булдым. Адәм баласы үзенең кем икәнлеген башкарган эше аша гына күрсәтә ала. Эшен җиренә җиткереп, тырышып эшләгән сәләтле кешене яраталар, ихтирам итәләр. Ихтирам сине канатландырып, яшәү көче биреп тора. Ихтирамны үзең белән яңа эшкә алып китә алмыйсың. Яңа эштә ят кешеләр арасында яңа абруй яуларга кирәк. Моның өчен тәҗрибә туплау, яңа коллектив куйган таләпләрне җиренә җиткереп үти алу кирәк. Бу бик катгый шарт. Ул бик күп көч түгүне сорый. Шушы хакыйкатьне аңлаган килеш, нигә университетны ташлап китәргә җыенамсың? Кояш нурларына сугарылган мамык болытлар өстендәге нурлы дөньяда бер мәртәбә яшәп карасаң, каныңа бер генә тамчы романтика сеңсә дә беттең. Кыш булып һавада гизүнең ләззәтен очучы гына белә. Очучы меңләгән ат көчле самолет гайрәтен генә түгел, аның кыюлыгын да үзенә буйсындыра. Очкан чакта шул кыюлык синең белән яши. Һавада чакта синең уйларың, тойгыларың да канатлана. Канатлы уйлар, канат каккан тойгылар. Көн күреш аларны инкар итә.
21-нче бүлек. Шушы турыда уйлап, иптәшләрем янына кердем. Сынаудан кытылган кешеләр, сезгә әллә нинди тузга язылмаган идеяләр белән хыялланырга да ярый. Минем иртәгә имтихан бирәсем бар. Әмәтгали китабын ябып куйды. Икәүләп тәрәзә янына килдек. Борынгы әдәбиятны тапшырдыңмы? Мин дәшмәдем. Әйтәсе сүзләр әйтелеп беткән иде инде. Без бер тын сөйләшмичә генә тәрәзәдән күршедәге ишек алдына карап утырдык та йокыга әзерләнә башладык. Бераздан Баграт кайтты. Ул да юрган астына чумды. Иптәшләрем йокыга киттеләр. Мин урам як тәрәзәдән төшкән ай нурларына карап уйлана башладым. Алдагы билгесезлек күңелгә курку сала, шомландыра иде. Шул билгесезлек артындагы томанлы киләчәк тыныч яшәргә ирек бирмичә йөрәкне ашкындыра. Әлеге яшәү шул киләчәктәге зур вакыйгаларга әзерләнү шикелле генә иде. Хыялларның тормышка ашуы, теләкләрнең үтәлүе барысы да шул киләчәк карамагында иде. Минем кулымдагы чыпчыкка риза булмыйча, һаман һавадагы торнага өметләнеп яшәвем, чын барлыкны аңламавым, Дон Кихотча коры хыялга бирелеп көн күрүм нилектән икән? Язмыштанмы бу? Кыбырсынуданмы? Шушы йырып чыкмаслык уйларга чумып утырган арада, җәйге кыска төн тәмам сыйыкланып, таң яктылыгында эри дә башлады. Тулай торак яныннан дөбердәп трамвай узды. Ул борылып, яу зыяры буендагы тыкрыкка кирип китте. Иртәнге кояшның кызгылт нуры Баграт ябынган йон одеялга төште. Зур шәһәр әкренләп йокыдан уяна башлады. Мин караватымнан торып, ашыкмыйча гына киендем, чыгып юынып кердем. Хәзер минем ниятем тәмам ныгып өлгергән иде. Мондый хәлне борынгы римлылар арттагы күперне яндыру дип атаганнар. Ашыкмыйча гына дежур торучы өстәлендәге телефон янына килдем. Блокнотка язылган цифрларга карап, номер җыйдым. Феликс, синме бу? Хәерле иртә. Юк, Габдрахман бу. Гафу ит, мин синең алай соң ятканлыгыңны белмәгән идем. Әйе, риза? Син үзең кайчан китәргә уйлыйсың? Әйе, синең белән. Хәзер Феликс сөйләргә тотынды. Ул минем китәргә ниятләвемне хуплый, юлдаш табылуга шатлана иде. Алай булгач, хәзер үк Киев вокзалына бар да чиратка бас. Алдан алып куймасаң, Одессага барырга билет табып булмый диләр. Курорт сезонының кызган чагы бит, аңлыйсыңмы? Ярый, мин сине касса янында көтәм, дидем мин. Егерме икенче бүлек. Гаризамны укып чыккач, декан папкага теркәгән кагазларны өстәл тартмасыннан алып алдыма салды. Стационарга күчәргә теләүче заочникларның гаризалары. Ул гаризамның почмагыннан тотып селкеп күрсәтте. Мондый гариза әле бары берәү генә. Кәефкә бирелеп кенә язмагансыңдыр бит. Яхшылап уйладым, Родион Михайлович. Эшләп укырга көчем җитәр шикелле. Бу сессияны гел бишлегә генә бирергә дә кешегә җитәр шикелле иде дә бит. Нәтиҗә ничек? Әллә нинди дуамал кешесез, Рахманкулов. Киңәшем шул. Тагын бер атна уйлап карагыз да, ниятегез үзгәрмәсә, гаризагызга кул куярмын. Мин коридорга чыккач, кабинетының ишегеннән башын тыгып дәште. Рахманкулов, сез факультетның комсомол оешмасы секретары белән дус бит. Аның белән дә киңәшеп кара. Ул нәрсә әйтер? Урамга чыккач, бер тын кая барырга белмичә аптырап тордым. Күптән инде тулай торакка җәяү кайтканым юк иде. 7-8 чакрым араны адымлап үлчисем килеп китте. Киткәнче Мәскәү урамнары белән саубуллашырга кирәк иде. Маховой урамы белән бара торгач, Госплан йортын, зур театр бинасын үттем дә Дзержинский мәйданына килеп чыктым. Без яшәгән көннәр каядыр китеп югалалар. Алар урынына без көткән киләчәк килә тора. Вакыт һәр нәрсәне үзгәртә.
Киләчәк бүгенгелеккә әйләнгәч, ул ни өчендер тылсымын югалта, гадиләнә, бераз тоныклана төшә. Нәрсә кызык? Киләчәк, бүгенгелек, үткән заман арасындагы чикләрне егылып үлсәң дә айыра алмыйсың. Артта калган көннәр синеке түгел, алдагы көннәр исән булсак безнеке. Онытма, киләчәктә сине картлык көтеп тора. Көч бар чакта эшлисе эшне эшләп, яулыйсы үрләрне яулап калырга кирәк. Картая башлагач, хыялыңа ияреп диңгезгә чыгып китә алмассың. Ычкындырма мөмкинлекне. Дзержинский мәйданын үтеп, Киров урамына кергәндә, миемдә тынгысыз фикерләр кайный иде. Тагын үз хәлемә кайтып, укуны ташлап ялгышсам, аклана алырлык дәлил эзләп таптым. Башка студентларның стационарга ябышып ятулары әзерне үзләштереп, шәйнәп авызларына салган белем көтүдән. Мине бу белем канәгатьләндерми башлады. Тормыш дигән зур, дахи китаптагы катлаулы фәнне үзләштерәсем килә. Күңелдә шом туды. Бу масаю түгелме соң? Бу бишлегә укырга көч җитмәгәч, авырлыктан качу, шигүне булса, ни эшләрсең? Главпочтамтны үтеп, данлыклы француз архитекторы Ле Корбюзье проекты буенча салынган Центросоюз бинасы янында туктап, карап тора башладым. Ле Корбюзье 20-нче гасырда туачак мөмкинлекләрне башкалардан алдарак аңлаган. Дахи кеше чордан алдарак бара. Шуңа күрә замандашлары аны аңлый алмыйлар. Бийек француз архитекторы Ле Корбюзье яңалык җиңсен өчен гомер буе искелеккә каршы көрәшкән. Мин көрәштән куркып чигенәм түгелме? Үз үзеңне тәнкыйтьләсәң дә, бер төрле авыртмаслык итебрәк тәнкыйтьлисең. Менә хәзер дә үземне аклап, юатып куйдым. Читтән торып уку шигенү түгел. Киресенчә, эш белән укуны бергә алып бару икеләтә авыр вазифа. Садовое кольцоны үтеп, Кызыл капка метросы янындагы мәйданга чыкканда, күңел бераз тынычлана башлаган иде инде. Мәйдандагы яңа салынган биек йорт янына туктап бераз ял иттем. Ул чакта университетның яңа бинасы шикелле шпилләр, башнялар белән бизәлгән тупас, Сталин амперы стилендә берничә биек йорт, башкаланың панорамасын чуарлап тора иде. Теләкләребезне эшкә ашыру өчен без сарайлар төзибез, китаплар язабыз. Ул китапларның күбесе онытылыр, аларны язган әдипләрнең каберләре өстенә әрем үсәр. Без салган биналар киләчәк буыннарга ничек яшәгәнебезне арттырмый, киметми сөйләп торыр. Ташның сүзе каләм сүзеннән ышанычлырак күрәсең. Бер көнне сынауга әзерләнеп арыгач, Баграт белән Мәскәү йортларын карап йөрдек. Башкала урамнарындагы биналарга карап, йорт салдыручыларның зәвыгын, архитекторның талантын, заманның таләбен һәм мөмкинлеген аңлап була иде. Сәүдәгәрләр салдырткан йортларда зәвык азлыгы, дворян йортларында зәвык булуга карамастан, финанс мөмкинлегенең таррак булуы сизелә иде. Бары тик йорт салдыручының зәвыгы, акчасы, архитекторның таланты җитәрлек булган очракта гына озак яшәрлек камиллек барлыкка килгән. Өч вокзал арасына урнашкан Комсомол мәйданын үттем. Комсомол секретаре Вадим Козырев белән саубуллашып чыгарга кирәк. Учеттан төшәргә барганда аның туры килмәүе бар. Ул Котып диңгезендәге станцияда 3 сезон эшләгән кеше. Минем китүемне хуплар микән? Сокольники метросына якынлашканда ниятем тамам ачыкланган иде инде. Дөньяда бер генә мәртәбә яши аласың. Шул яңадан кабатланмый торган кыйммәтле яшәүне кагыйдә ятлау өчен генә тотып бетергә минем хакым юк. Авырлыкларны җиңеп, каршылыкларны күкрәгең белән йырып барганда гына яшәүнең тәмен сизергә мөмкин. Киләчәктәге эштә билгеле кыенлыклар да, яңа кешеләр дә җитәрлек булыр. Курыкмаска кирәк. Экскаватор грейферына охшатып салынган Русаков клубы бинасын үткәч, Яуза күпере күренде. Күпергә җитәрәк уңга борылып, Тулай торакның ишек алдына кердем. Бүлмә ишеге бикле иде. Дежур торучының запас ачкычы белән ишекне ачтым. Өметгали һичшиксез китапханәдә сынауга әзерләнеп утыра иде. Маштаков та лекцияларын кабатлау эшенә керешкән булса кирәк. Турхейердал артыннан йөреп, ул шактый вакытын югалтты. Баграт Мәскәү кибетләреннән чирәм җирдә киеп кызларның хушын алырлык эш киеме эзли иде.
Сынауларын биреп бетергәч, элек кырган планын үзгәртеп, Баграт комсомол путевкасы белән Ширәм җиргә барырга язылып кайтты. Ул эшне сәхнәдәгечә башкарырга ярата. Уйнаячак роленә җентекләп әзерләнә. Хәзер ул дала яулаучы ролендә. Бу дөньяда рольсез яшәп булмый. Балачакта ук үскәч син кем буласың дип теңкәңне кырыта башлыйлар. Бер кемдә булырга теләмичә, адәм баласы зурлыгында калу ни өчендер күпләргә ошамый. Кем булуың белән кызыксынучы тамашачыларның күңелен күрү өчен син туктаусыз зуррак, данлыклырак рольгә омтылырга тиеш. Башкача яшәргә синең хакың юк. Безне шулай тәрбияләделәр. Егермешенче бүлек. Тукта инде. Һаман фәлсәфә чытырлыгына керәсең. Әйберләрне җыеп китәргә әзерләнергә кирәк. Бүлмәдә беркем юк. Әзерләнү өчен уңайлы чак. Тумбочкада, өстәлдә, тәрәзә төбендә өелеп яткан китапларымны җыеп, китапханәгә илтеп тапшырдым. Китапханәнең уку залында Әмәтгали белән Маштаков дөньяларын онытып сынауга әзерләнеп утыралар. Мин аларга кызыгып куйдым. Конспектларымны җыеп, саклау камерасына илтеп тапшыргач, аннан чемоданымны алып чыктым. Шушы чемоданны аерылышканда достым Радиф Агишев истәлек итеп биргән иде. Без аның белән эскадрильяның бер экипажында хезмәт иттек. Ул самолетның технигы, мин штурман. Мин кичләрен чалбарымны үтүкләп, итегемне ялтыратып чистартып танцыга чабам. Радиф көн өтене укый, урта мәктәпне экстерн юлы белән тамамларга әзерләнә. Мин Радифтән көләм. Кагыйдә ятлап утыру хәрби кеше эшемени. Авиатор элекке гусарлар шикелле. Фаны дөнья мәшәкатенә төкереп, типтереп яшәргә тиеш. Мине госпитальгә салдылар. Бергә танцыга йөрүче дусларым әллә оныттылар, әллә яныма килеп йөрергә вакытлары булмады. Радиф көн сайын диярлек култык астына китап кыстырып, минем хәлемне белергә килде. Терелеп госпитальдән чыккач, мин танцыга йөрүчеләр лагереннан китап укучылар ягына күчтем. Чемодан капкачының ички ягына Радифның туган җиреннән кузгалып киткәннән соң үткән юлы сурәтләнгән иде. Акмолинск, Волжск, Иркутск, Симферополь, Мелитополь. Чемодан Мелитополь шәһәрендә миңа күчте. Мелитополь янындагы елга ярыннан Кыпчак ханы Кончакның Византия императоры бүләк иткән җиләнен тапканнар. Мелитополь сүзе астына кайчан аерылышканлыгыбызны күрсәткәннән соң, яшәгән шәһәрләремнең исемнәрен язуны дәвам иттем. Харьков, Запорожье, Курман-Кемельче, Воронеж, Проскурино, Монино, Оренбург, Новосибирск, Омск, Иркутск, Хабаровск, Комсомольск, Уэлен, Поневежец, Кирово-Бад, Владивосток, Көньяк-Сахалинск, Смирных, Елизово, Занальное, Караяр, Мәскәү. Дустым биргән чемоданны күтәреп, мин Запорожье шәһәренә килдем. Аннан соң самолетларда очарга өйрәнүем, Перегон отряды белән Союзның бер почмагыннан икенче почмагына йөрү, хәрби юридик академияга кереп, берничә ай укыганнан соң кире авиацияга күчеп Сахалинга җибәрелү, анда тагын Радиф белән очрашу, боз өстенә утыруны сынау өчен Кытып диңгезенә очу, очучылыкка ярамый башлагач, Кара ярыма кайтып ял итү һәм Мәскәүгә килеп укырга керү, булар бар да чемодан капкачы эчендә тамгаланып калган иде. Карале,
Әти мәрхүм тәҗрибәсе миңа да кергән икән, ә? Бу бит әтидәге урманга кергәндә агач ботакларына үлән элеп калдыру гадәте. Мәрхүм университеттан китүемне ишетсә сүгәр иде. Хәзер мәрхүмнең билләре авыртмый торгандыр инде. Әтиемне гарипләндергән өчен ләгънәт яусын бу сугышка. Теле булса чемодан күп хатирәләр турында сөйли алыр иде. Ул дәшми. Юыну бүлмәсенә чыгып, чүпрәк чылатып алып кердем дә чемоданга кунган тузанны сөрттем. Тузан астыннан таушалып беткән иске күн пәйда булды. Дус кеше, тагын юлга кузгалырга туры килә. Безгә бер урында гына тынычлап яшәргә язмагандыр инде, дидем мин аңа. Чемодан җавап бирмәде. Картаюдан таралып төшәргә торса да, ул минем белән кузгалып китәргә бер сүзсез әзер иде. Чын юлдаш син, чемоданкаем. Хыялыбыз тормышка ашса, без синең белән Истанбул шәһәренең данлыклы манараларын күрербез. Ерак диңгезләрне үтеп, Сингапурга барып җитәрбез. Моңа кадәр син гадел юлдаш булдың. Бергә йөргәндә юлыбыз уңып торды. Киләчәктә дә безнең юл уңарга тиеш. Исеңдәме? Сахалиннан Караярга кайтканда, синең ишеңә кием салым тутырылган. Кесәчегеңдә кәгазь акчалар да ярыйсы гына иде. Мондагы студент тормышы сиңа нәрсәләр өсти алды икән? Чемодандагы әйберләрне ятак өстенә бушаттым. Иң башта билгә тагып йөри торган офицер кортигы күземә ташланды. Кынысыннан чыгарып, кортикның йөзен тикшереп карадым. Сапның җиздән ясаган җире яшелләнә башлаган. Кортикның йөзенә бераз тутык төшкән. Уку дәврендә чемоданга бер нәрсә дә өстәлмәгән. Элеккедән сакланган әйберләр модадан чыгып искереп баралар. Менә одеколон сиптерер өчен ясалган пульверизатор. Мондый әйбер хәзер пенсионерларда гына калгандыр инде. Үтмәсләнеп беткән Залингин бритвасы, сәдәф чистарту өчен ясалган щетка, штурман линейкасы һәм 3 сыңар тишек оек баш. Сез миңа гадел хезмәт иттегез, дидем мин чемоданнан чыккан әйберләргә. Мин сезне музейга тапшырырга тиеш идем дә, музейга студент кешенең әйберләрен алмыйлар. Сез минем дустым Маштаковны да кызыксындыра алмассыз инде. Ул да газета битләрен бизәрлек исеме булган кешеләрнең генә әйберләрен җыя. Сезгә дә чират җитте, дип китапларны актара башладым. Ерак юлга күп әйбер белән чыгып булмый. Сезнең кайсыгыз киләчәктә дә бәясен югалтмаслык акыл бирә алыр. Мин Дәртмәннең кызыл тышлы кечкенә китабын, Такташның сайланма әсәрләрен, Галимҗан Ибраһимовның, Гомәр Бәшировның, Хәсән Туфанның, Сибгат Хәкимнең китапларын чемоданыма тутыра башладым. Укыганда көненә 2 мәртәбә чәй белән генә канәгатьләнеп булса да, Толстой, Достоевский, Чехов, Байрон, Джек Лондон, Хемингуэй кебек әдипләрнең китапларын җыя алган идем. Киләчәктә яраткан китапларыннан китапханә туплау турында хыяллана идем. Тутыра башлагач, шушы стипендияга җыйган китапларым да чемоданыма сыймады. Шушы әсәрләр кузгаткан тойгылар күңелемдә әле һаман яшиләр. Берәр урынга тукталып яши башлагач, мин сезне килеп алырмын, дидем китапларга. Аларны җыеп, бергә бәйләдем дә саклау камерасына, конспектларым янына илтеп тапшырдым. Кием салымны чемоданга тутырып, әйберләр арасыннан чыккан иске хатларны укырга керешкәндә, Баграт кайтып керде. Егерме 4-нче бүлек. Сәлам бик сәяхәтчегә. Ширәм җирене яулаучы геройга дан. Планың үзгәрмәдеме әле? Юк, үзгәрмәде. Одессагамы? Әйе, Одессага. Безгә юл акчасы бирделәр. Җәйге каникул стипендиясен дә алдым, акча кесәгә сыймый. Әллә Пекинга кереп, карамельгә катырган лотос авыз итеп чыгабызмы? Баграт яныма килеп җилкәмә таянды. Ничектер яман суг Абдрахман. Аерылышасы килми. Бей барабан и не бойся, дидем мин, Гейне шигырын исемә төшереп.
Маштаков Патрис Лумумба хатыныннан Конго юлбашчысының шәч тарагын сорап алган. 7-нче кат күктә. Хәзер Өметгали белән бергәләп сынауга әзерләнәләр. Күрдем. Китапханәнең уку залында кагыйдә ятлыйлар. Абдрахман, чит илгә йөзә башласаң, миңа йомшак замыштан теккән куртка алып җибәр. Ис киткеч уңайлы һәм күркәм нәрсә ул, замыш куртка. Мин сиңа Баграт спортивный Ягуар машинасы алып җибәрәчәкмен. Синең киемнәреңә, буйсыныңа шундый машинага утырып йөрү генә җитми. Минем күңелемне күрәсең килсә, бер кая китмә. Әллә ничек, синең белән аерылшасым килми. Кал, бульдог. Каласыңмы? Калмыйм. Тойгылар тышка бәреп чыкты. Юмор җуела төште, күңел йомшара башлады. Егет кешегә дулкынлануны күрсәтү килешми иде. Шушы минутта дусларымнан аерылмас өчен ниятемнән баш тартырга әзер идем. Бәхетебезгә, бүлмәгә Өметгали белән Маштаков килеп керде. Абдрахман, кая җыенасың? Әллә син дә Ширәм җиргә китәргә ниятлисеңме? Диде Маштаков, үзенә генә хас бер катлылык белән. Берләшкән Милләтләр Ассамблеясына чакыралар. Шимбә көн Нью-Йоркка чам. Маштаковны күргәч, шаяру сәләте кире кайтты. Яңалыкны кеше онытып бетергәч кенә ишетәсең. Габдрахман пиратлыкка чыгып китмәкче була. Ул синең музееңа Генри Мәргәннең кылычын табачак, диде Баграт җиңелчә генә шелтәләп. Пиратлык хәзер тыела түгелме соң? Диде Маштаков чын күңелдән. Тыела иде дә, күптән түгел яңадан рөхсәт иттеләр, дидем мин. Алай булгач, син берәр данлыклы пиратның әйберен кулыңа төшерергә тырыш әле. Минем коллекциямда бер пиратның да экспонаты юк. Үзенең коллекциясеннән башка темага күчсә, Маштаков сабый балалар шикелле нәрсә әйтсәләр шуңа ышана башлый иде. Абдрахман, синең Бухара белән Самарканд шәһәрләрен күргәнең бармы? Диде Өметгали. Юк шул. Алай булгач әйдә, Урта Азияга китәбез. Андагы һәйкәлләрне күргәч, кыбырсып йөрүең басылыр. Урта Азияга Европа тормышы белән танышканнан соң барам. Шәрык культурасын үзләштерергә җитәрлек әзерлегем юк әле. Башта Европа цивилизациясе белән якыннан танышасым килә. Көнчыгыш көнбатыштан катлаулырак, көнбатышның серенә төшенүе җиңелрәк булыр. Әллә син дә берәр төрле коллекция җыя башладыңмы? Диде Маштаков кызыксынып. Мин күптән коллекционер инде. Минем коллекциямда җәяүлек шиергән сукмаклар озынлыгы, тимер юл, һава юлы чакрымнары бар. Диңгез милләре генә җитми иде. Хәзер шуны җыеп кайтмакчы булам. Исеңдәме, Габдрахман, мине шәрык йолаларын саклаучы суфи дип үртәвең? Син үзең бабайларыңның күчмәле гадәтеннән арынып җитмәгәнсең әле, диде Өметгали. Минем бабаларым атларыма тапталмаган яшел болыннар эзләп күчеп йөргәннәр. Мин саф һава, иркен сулыш эзлим. Иркен сулыш һәм ирек. Пепел клааса стучит моим сердце. Баграт Тиль Улин Шпигель сүзләрен кабатлады. Бүген бөек сәяхәтчеләр, тынгысыз йөрәкле бродягалар хөрмәтенә бокал күтәрергә тиешбез. Надоело ссориться и спорить, и любить усталые глаза. Баграт шәрәп шешәсен өстәлгә китереп утыртты. Тукта, Баграт, Маштаков белән Өметгалинең сынауга әзерләнәселәре бар, дидем мин. Сынау качмас. Тагын кайчан шушылай дүртәү утырырбыз. 3 ел бер ана балалары кебек тату яшәдек. Өметгали тумбочкасын ачып, бераз актарынды да өстәлгә каклаган ит китереп куйды. Маштаков бүлмәдән чыгып китте. Берничә минуттан ул бер балык консервысы алып керде. Мин дә өстәлгә газета җәеп, калган ипиемне турап өйдем. Әкренләп күрше бүлмәләрдә яшәүче студентлар да җыела башладылар. Студентлар шикелле күңелле итеп утыра белүче бу дөньяда бармы икән? Бираздан дөнья мәшәкатьләре онытылды, күңелдә дуслык тойгылары гына калды, дөнья тигезләнде, тормыш алда гөлгә әйләнде. Без таралганда көн кичкә авышып беткән иде инде. Мин дусларым белән саубуллашып, вокзалга юнәлдем.
Икенче кисәк. Беренче бүлек. Вокзал өчен җентекләп тикшергәч, перронга чыктым. Мәскәү-Одесса поезды белән китәчәк кешеләрнең күбесе вагоннарына кереп урнашкан. Проводниклар кара дермантин сумкаларын култык асларына кыстырып, соңга калган пассажирларны көтеп торалар. Җилкәсенә берничә капчык салган бер кеше абына-сөртенә перронга чыкты. Капчыклар өстенә ул 2 бәйләм вак крендель аскан. Крендель бавына балаларны тәпи тоттырыр өчен ясалган тоткалы шүлмәк бәйләп куйган. Йөгергәндә төнге шүлмәкнең капкачы савытына бәрелеп чылтыр-чылтыр килә. Перрондагы кешеләр бу бәндәне елмаеп каршы алдылар. Вот дает, валлаһи, бу бәндә төнге шүлмәкне май салып тотарга алган. Шиертсәң каны чыгарга торган таза, матур проводница яңгыравыклы тавыш белән көлеп җибәрде. Шүлмәк аскан кеше артыннан Феликс перронга күтәрелде. Поезд кузгалырга 7 минут чамасы вакыт бар иде әле. Син Элеонораны күрмәдеңме? Дип сорады ул, яныма килеп җиткәч. Юк, күрмәдем. Урнаша тор, мин хәзер киләм. Юлдашым чемоданын җиргә куйды да, борылып вокзалга таба йөгерде. Чемоданнарны вагонга алып кереп, өске киштәгә урнаштырдым. Тамбурга чыгып, Феликсның әйләнеп кайтканын көтә башладым. Затучыларга вагоннан чыгарга куштылар. Вагон тартылып куйды, поезд урыныннан кузгала башлады. Нәкъ шушы мизгелдә вагон эченә Феликс очып килеп керде. Абдрахман, минем чемоданнар кая? Өске киштәдә. Табып бир, мин ашыгам. Кая ашыгасың? Поезд кузгалды. Барыбер өлгерә алмыйсың. Коридордагы кешеләр як-якка атылып калды. Феликс вагон ишеген тотып торган проводникны этеп җибәрде дә, чемоданын кочаклап перронга сикерде. Анда Феликсны гәрәбә чәч көтеп тора иде. Егетенең сикереп төшкәнен күргәч, ул каршы килеп Феликсны кочаклап алды. Алар үзара дулкынланып сөйләшергә тотындылар. Гаҗәп хәл, диде минем янында басып торган хатын. Гадәттә, көткән кешене килгән поезддан каршылыйлар. Бу нәрсә егетен китәсе поезддан каршылады. Аларның һәр эше шулай кире якка эшләнә. Киенүен карагыз әле. Күлмәк итәге, ташка үлчим уят җирендә капламаган. Феликс бергә китәргә вәгъдә бирде. Баргач эшкә урнаштырам дип ышандырды. Үзе тотты да соңгы минутта планын үзгәртте. Аның бу кыланышы мине бик уңайсыз хәлдә калдырды. Башта перрондагы озатучылар күздән югалды. Аннан соң әрҗә өемнәре, юл буена бушатылган яңа тракторлар әкрен генә тәрәзә каршысыннан узды. Ташландык вагоннар, запас юлда торган тепловозлар күренеп китте. Ниһаять, эшләнеп бетмәгән йортлар, төзү материаллары өелгән складлар артка таба йөгерергә тотынды. Нарат агачлары астында пысып утырган калай түбәле дачалар күренә башлаганда, поезд башкала чорналышыннан чыгып, зур тизлек белән көньяк-көнбатышка таба чаба иде. Мәскәү йортлары күздән югалгач та, иңеп килгән кояш нурларына төренгән университет бинасы башкаладан бик озак карап торды. Менә аның манарасына беркетелгән кызыл утлар кабынып китте. Поезд куе урман эченә кереп, юнәлешен үзгәрткәч кенә бәгыремә тиеп торган силуэт күздән югалды. Башкала һаман ерагая. Ерагайган саен миндә югалту хисе үсә, зурая. Бер заман минем поезддан сикереп төшеп каласым килә башлады. Эх, нигә дусларыңны, күнегелгән җирне ташлап китәргә инде? Нигә? Икенче бүлек. Елга үзәнлекләренә, урман ышыгына сырышып утырган кара йортларның утлары караңгылыктан җемелдәп кабынып китәләр дә, тәрәзәне узгач капыл гына сүнәләр. Минем туган авылымда йокыга әзерләнә торгандыр.
Инеш буе талларына оялаган каргалар, даулашудан туктап, башларын канат астына яшергәннәр. Этләр ояларына кирип пысканнар, әтәч тавыклар лапас түбәсе астындагы куначаларында уяп утыралар. Буа камышлыгындагы бакалар гына көмеш кыңгырау тавышы чыгарып, ара-тирә тынлыкны бозып алалардыр. Авыл башындагы зиратта әтиемнең кабере өстендәге сәрви куаклары чәчкә коя башлаганнардыр инде. Мин мәктәпкә йөри башлаган елларда кызу темп белән илне индустрияльләштерү бара иде. Урал, Сибир, Донбасс ягындагы төзелешләр авылның яшерәк ирләрен берәм-сәрәм суырып алып китә торды. Берничә ел читтә яшәгәннән соң, өсләренә шәһәрдә теккән кара костюм киеп җибәргәч, сагынуга чыдый алмыйча, алар авылга әйләнеп кайталар. Кыймаларын яңартып, түбәләрен яңа салам белән ябып җибәргәч, шәһәр гадәтләрен онытып, яңадан авылча яши башлыйлар иде. Безнең күрше Зәкиулла абзый да күп мәртәбә читтә йөреп кайтты. Барган сайын озак кына ылагып торса да, йорт яңартырлык акча, авылдашларын сокландырырлык кием киеп кайта алмады. Һәр баруында ул гаҗәп матур җирләр, ул җирләрдә яшәүче халыкларның мәзәкле гырыф-гадәтләрен күзәтеп кайта иде. Байып кайткан кеше безнең ише бала-чагага кырын гына карап уза. Алар читтә йөреп, чабатадан арынып кайтулары белән масаялар. Зәкиулла абый гына өлкән кешеләр алдында мактанырлык акча әмәлләп, өс башын карап кайта алмавыннан кыенсынып тормы, күбрәк бала-чага белән аралаша. Ул безгә чит халыкларның гырыф-гадәтләрен сөйли. Аның сөйләгәнен без тын алырга куркып бирелеп тыңлыйбыз. Өлкәннәр генә аның бер файдасыз нужа күреп йөрүеннән көләләр. Чит җирдә инде әллә нинди мәзәкләр бардыр. Аларны гомер буе йөрсәң дә белеп бетерә алмассың. Шулай да Зәкиулланым бераз акча әмәлләп, өстеңне бөтәйтеп кайту бердә зыян итмәс иде, диләр. Өлкән агайларга Зәкиулла абыйның мавыгуы пүчтәгеш. Өлкәнлекнең абруен төшерерлек ахмаклык кына булып күренә иде. Бер кичне ул безнең койма янындагы бүрәнәләр өстендә гәпләшеп утыручы ирләр янына килеп, аларның сөйләшкәнен тыңлап торды да, урынсыз гына итеп хыялын ачып салды. Юлга акча таба алсам, җир читенә кадәр барам да, шунда аягымны асылындырып утырып карыйм. Бу минем соңгы китүем булачак. Шуннан кайткач, менә ипекәй, ындыр артына да чыкмыйча, авылда түшәмгә төкереп ятачакмын. Юрагыңа юш килә диләр мәле? Шушы сөйләшүдән соң берничә атна үткәч, юлга җитәрлек акчасы булмаса да, Зәкиулла абыйны поездга утыртып, көнбатышка таба алып киттеләр. Мәрхүм анда кемнәр белән очрашуы турында кайтып сөйли генә алмады. Караяр авылының тыңгысыз сәяхәтчесен Украинаның бер калкулыгында фашист снаряды куып җиткән. Ул мәңгегә шул кыпчак каберләре каплаган җирдә ятып калды. Бәлки мин дә Зәкиулла абый шикелле төпләнеп яшәү авырлыгыннан куркып, пүчтәк эш артыннан гына йөри торганмындыр. Мин күрмәгән җирләрдә әллә нинди матурлыклар, шатлыклы кичерешләр бардыр кебек тоела. Шул җирләрдәге тормышны күз алдыма китерсәм, түземсезләнә башлыйм. Бәлки анда бер нәрсә дә юктыр. Асылында тормышның үзәк өлеше бар җирдә дә бер бит. Кеше туа, нужа чигә, бәхет көтә, картаеп үлә. Тормыш нигездә безнең үзебезгә бәйле. Кара сакалың кая барсаң да артыңнан калмас дип, борынгылар юкка гына әйтмәгәннәр. Киләчәккә никадәр омтылсаң да, узган гомердән аерылып булмый. Аның хатирәләре һаман сине бимазалыйлар. Менә Акбур исе килгән класста дәрес тыңлап утырам. Укытучы Африка саванналарында яшәүче җәнлекләр турында сөйли. Мин йомшак буразнага басып саван артыннан атлыйм. Баш очымда шашынып тургай сайрый. Кар астында ятып чыккан балчык исе нинди тәмле. Тышта буран, өй эчендә рәхәт, иминлек. Өебезнең бүрәнәләрен тышкы яктан буран кыйный. Түшәм такталарында бала чактан таныш ботак эзләре бар. Мин аларны һаман оныта алмыйм. Кайвакыт өйнең тылсымлы мөхите, кинодагы кадрлар шикелле, хәтер тирәнлегеннән калкып чыга да, көннәр буе күз алдымда тора.
13-нче бүлек. Тегермәчләр туктаусыз тыкылдыйлар. Ялгышасың, ялгышасың, ялгышасың. Каршыдагы хатын берничә минут югалып торды. Купыга кергәндә, аның өстендә кызыл чәчәк төшкән зәңгәр ефәк халат иде. Минем янымда яшь, чибәр сержант түшендәге значокларын җиңге белән ышкып утыра. Таушалган ситса сарафан кигән апа каршындагы утыргычтан сержант янына күчеп утырды. Әниең янына кайтасыңмыни, акыллым? Әйе, ялга кайтам. Учениедә отделением беренче урынны алды. Миңа 15 көнлек ял бирделәр. Солдатларны мактау грамотасы белән бүләкләделәр. Сержантның погонындагы ука тасмаларының икесе иске, берсе яңа. Өйрәнүдән соң егетнең хәрби дәрәҗәсе дә үскән күрәсең. Хәзер ул бәхетле кеше. Түше тулы ялтыравыклы значоклар, гәүдәсенә сыланып торган яшел габардин форма. Күңелендә сөйгән кызы, туганнары белән очрашу бәхете. Мин дә хезмәтемнең беренче елында түш тутырып значоклар тагып, өр-яңа мундир киеп авылга кайтуны морадыма ирешүгә саный идем. Ефәк халат кигән хатын битенә пудр сөртте, чәчен тарап кабартты. Мәскәү халкын әйтәм, итәкләренә ут капкан кебек кыланалар. Ошамый миңа башкала тормышы. Кырмыска оясындагы тынгысызлыгында. Безнең Одессада яшәүгә ни җиткән? Сезнең Одессагызда да шундый кайнашудыр инде. Шәһәр тормышы шулай мәшәкатьле ул. Калада йөргәндә арыйм мин, тәмам эштән чыгам, диде ситса сарафан кигән апа. Авылда рәхәт, мин бер дә калада яши алмас идем. Безнең Одесса башка шәһәрләргә охшамаган. Ул шундый матур, шундый ямле, халкы әдәпле, культуралы. Одессамны мин дөньядагы бер шәһәргә дә алыштырмас идем. Туган җир турында бәхәсләшүнең нәтиҗәсезлеген мин белә идем. Һәр кемгә үз әнисе газиз булгандай, һәр кешегә үзе яшәгән урын якын күренә. Бу бәхәсләшә торган тема түгел. Мин сүзгә кушылмадым. Мондый сүз көрәше бер нинди юл белән дә чишелми. Дөньяда начар әниләр булмый, чагыштыруның асылы менә шунда. Ситса сарафан кигән хатын сөйләп китте. Мин Мәскәүдә кап-кара кеше күрдем. Үзенең учлары ак, әкәмәт инде. Тәне кара кешенең нишләп учы ак була икән? Бер лампаслы шалбар кигән хәрбигә чес биргән идем. Карасам, Суворов мәктәбендә укучы селәгәй малай. Лампаслы булгач мин аны генерал дип уйлаганмын. Мәскәүдә малайкаем, бик уяу булырга кирәк, дип сержант фикерен кызык кына йомгаклап куйды. Минем әниемнең энесе Суворов мәктәбендә полковник булып эшли, диде ефәк халат кигән хатын. Сержант аны төзәтте. Полковник хәрби звание. Полковник булып эшләп булмый. Званиесенә күрә аның должносты да бардыр инде. Юк, ул полковник булып эшли, диде ефәк халат кабатлап. Кемнең кем булып эшләгәнен генә белерлек. Минем әтием дә офицер, өч энемнең өчесе дә лейтенантлыкта. Ирем дә офицер булып эшли иде. Так что хәрби хезмәт турында мин бар нәрсәне беләм. Әкренләп әңгәмә безнең үз хәлләребезгә күчте. Нәрсә турында сөйләшсәләр дә, юл кешеләре бер вакыт үз хәлләренә кагылмый калмыйлар. Йөрәк сереңне таныш кешегә сөйләүе кыен, андый серне туганыңа да сөйләмисең. Сөйләп зарлансаң, туганыңның бу миннән ярдәм көтә икән дип хафалануы бар. Серең гайбәткә әйләнүдән куркып, аны үзең белән бергә эшләүче дустыңа да сөйли алмыйсың. Әллә шуңа күрә, бүген очрап, иртәгә аерыласы юлчыга тотасың да, эчеңгә җыелган зарларны рәхәтләнеп бушатасың. Кайгы хәсрәтне эчеңгә җыеп саклап йөрүе гаҗәп авыр. Алар сине тынгысызлый, йөрәгеңне тырный. Алардан бушанганчы газапланып бетәсең. Сержант полкташын эзләп икенче вагонга киткәч, хатыннар икәүләп миңа серләрен сөйләргә керештеләр. Картым сугыштан кулсыз кайтты, диде сарафан лапа. Бөтен эш үз өстемдә. Авыл кешесенең мәшәкатен беләсез инде. Ихаталарына кадәр үземне гытам, 5 бала үстердем. Ирем үзе дә балалар санында бит әле. Улы малаем Мәскәүдә институтта укый. Институт бетергәч, өйгә кайтып ярдәм итәр дип өметләнә идек. Узган атнаны Мәскәвичкәгә өйләнде. Хәзер инде ул Мәскәүдә калачак. Шәһәрдән төшкән килен ирен авылга җибәрми ул.
Үзләренең фатирлары юк, өйләнгәч бәбәйләре булачак бит әле, уйлап карагыз. Кая инде алардан ярдәм көтү? Хәзер үзләренә ярдәм итәргә кирәк. Авыл хатыны миңа карады. Сине дә әниең төн йокысын йокламыйча карап үстергәндер инде. Анаңа ярдәм итәсеңме, улым? Булмады шул, дидем мин, гөнаһымны яшермичә. Стипендия үземә дә тартып йылкып кына җитте. Инде читтән торып укуга күчтем. Эшкә урнашырга барам. Эшли башлагач, ярдәм итеп булыр дип уйлыйм. Алла боерса, күңелемдә калды. Марҗалар белән сөйләшәм бит. Авыл хатыны бу эшне хупламады. Ярдәм итү өчен генә булса, укуыңны ташламаска кирәк иде. Балаңның укып чыгып кеше булганын күрү үзе зур куаныч. Ул куаныч ярдәмнән дә артык. Хәзер инде баладан берни көтеп булмый. Сине онытмыйча хат язып торса, шул җиткән. Улым хәзер хат язармы икән, белмим. Яшь һәм өлкән буыннар арасындагы мөнәсәбәт катлаулыгын мин бераз аңлый идем. Ата-ана баланы картлык көнендә таянычым булыр дип үстерә. Элекке заманда бүленмичә, зур патриархаль семья белән яшәгәндә, бәлки ул шулай булгандыр да. Хәзер инде бала аякка басу белән үзе семья корып җибәрә. Яңа чакырылган семья бар көчен, бар тапканын үз гаиләсенә бирергә тырыша. Бу хәлгә кайбер аналарның хәтере кала. Үзебез шәрә йөреп балаларыбызны киендердек, үзебез аш йөрсәк тә аларга соңгы сынагыбызны ашаттык. Канат астыннан чыгып, ярдәм итәрлек хәлгә җитү белән безне оныттылар, дип рәнҗиләр алар. Рәнҗүгә сәбәпләр күп. Яшәү законы ата-анадан алган тәрбияне үз балаңа кайтарып бирүне таләп итә. Әгәр яшәтиләр үз балалары турында онытып, ата-ана турында гына кайгырта башласалар, прогресс тукталыр иде. Табигый закон ата-анадан алган тәрбияне үз балаларыңа, сине тәрбияләгән кешеләрнең оныкларына тулысынча кайтарып бирүне сорый. Димәк, өлкән буынның тәрбиясе урта буын аша яшь буынга күчеп тора. Хәзерге заман баласыннан ярдәм көтәргә минем башыма тай типмәгән, диде ефәк халат кигән хатын. Мин үземә ышанам. Үзем сәламәт булсам, шул җиткән. Аллага шөкер, балаларым юк. Минем күршемнең малае эчеп килә дә әнисеннән акча даулый. Бер көнне әнисен тукмап киткән. Аллага шөкер, минем тукмар кешем юк. Юк инде, дөньяның бар куанычы шул балалар белән мәшәкатьләнүдә. Үзең зарланасың, үзең шул шайтан тыкымнарының күңелен күреп интүгедән ләззәт табып яшисең. Шуларны кызганудан йөрәгем ачытмаса, яшәүнең бер кызыгы да калмас иде. Авыл хатыны сәндерәсенә үрмәләп менде, баш астына капчыгын салып бөгәрләнеп ятты да, тирән итеп сулыш алып куйды. Ефәк халат миңа якынрак шуышып утырды. Шуның сүзенә ышанасызмы? Авыл хатыннары шулай мескен булып күренергә яраталар. Мәскәүгә җиләк җимеш алып килеп саткандыр әле. Билләһи, җиргә күмгән бер чүлмәк акчасы бар аның. Авыл кешесе шулай, зарланмыйча яшәсә, эше күбә. Минем үз серләремне сөйләп, эшемне бушатасым килә иде. Авыл хатыны йокларга ятмаган булса, бәлки, бераз зарланып та алган булыр идем. Ләкин ни өчендер ефәк халат белән серләшәсем килмәде. Мин, аңа хәерле төн теләп, урыныма менеп яттым. Ялгыштың, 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 дип үртиләр мине вагон тәгәрмәчләре. Сер бирмә, сер бирмә, сер бирмә, дип рухландыра вагон түбәсеннән чыккан шакылдау тавышы. Түбә калаеның тәгәрмәчләр белән бәхәсләшеп барганын тыңлап ята торгач, йокыга талганмын.
4-нче бүлек. Уянып көпчәкләрнең рельслар арасындагы җыйны санап баруларын ишеткәч кенә кайда икәнлегемне аңлап алдым. Вагон эченә төн тынычлыгын бозмыйча гына җыр тавышы саркып керә. Басынкы контральто белән хискә сугарылган ягымлы тенор чыгарган моңлы көй йөрәкне ләззәтле итеп типтерә. Сулкылдап торган әрнүле тойгыларны күңелдән тыш тән дә сизеп тора. Моң нервлары шүтеп кереп, бәгырьләрне тырный. Җыр сугыш кырында калган егетен сагынучы кыз турында иде. Көй дулкыны җырның сүзләрен куәтләндереп, кыз кичергән газапларны тыңлаучыга ирештерә. Кызның гомерен ялгызлыкка дучар иткән зур, тетрәткеч каза сиңа да тия, синең йөрәгеңне дә әрнетә башлый. Син дә сугышта кайтмаган егетне кызганып газаплана башлыйсың. Син дә сөйгәненнән мәхрүм калган кызга кушылып, сугышны ләгънәтләргә тотынасың. Көй сүзгә сыймый торган тойгы нечкәлекләрен турыдан-туры синең йөрәгеңгә җиткерә. Туктале, мин исән бит. Сугыш миңа тимичә үтте. Ни өчен мин сугышта үлгән егет өчен хафаланам? Минем үз кайгыларым юкмыни? Бар. Ләкин адәм баласы михнәт күргәндә мин тыныч яши алмыйм. Аның кайгысы минем кайгым, аның хәсрәте минем хәсрәт. Үзем белән бер планетада яшәгән адәм баласының михнәтен аңлау, аны кызгану үз кайгыларымнан арынырга ярдәм итә. Кызның кайгыларын уртаклашканда, мин дошман пулесы тармар иткән нәселдән нинди дахи кешеләр чыккан булачагы турында уйлыйм. Сугыш егетнең үзен генә үтермәде. Фашист пулесы егеттән туасы балаларны, тумый калган оныкларын, алар эшлисе эшләрне, аларның теләкләрен, бәхетләрен тармар итеп китте. Кеше зарын уртаклашу, аларның газапларына катнашу синең кешелегеңне уятып, күңелеңне пакландырып җибәрә. Җыр тавышы һавада талпынып тирбәнә. Мин урынымнан төшеп, тамбурга чыктым. Тамбурдагы тонык яктылыкка күнеккәч, капчык өстендә утырган озынча йөзле, уйчан коңгырт күзле хатынны күрдем. Аның күлмәк җиңе буш иде. Хатынына сырышып утырган ирнең күз алмаларын аксыл пәрдә каплаган. 4,5 миллиард кеше яшәгән планетада ир белән хатын япа-ялгыз иделәр. Җырчыларның үзләрен күргәч, җырлары тагын да моңсурак булып китте. Мин вагонга кире кереп, урыныма менеп яттым да, вагон киштәсенә җәйгән пиджагыма капланып, эчемне бушаттым. Җыр тавышы сүнде. Вагон көпчәкләренең рельс җыен санавы тыныграк ишетелә башлады. Икенче уянуымда Украинаның иркен бодай басулары, шия агачлары арасында утырган пөхтә ак йортлар, чәчәкләре кыела башлаган сары көнбагышлар тәрәзә каршыннан йөгерәләр иде. Озын яллы, сылу тулпарга атланып, кайчандыр шушы киң далалар аша үткәнем бар иде шикелле тоелып китте. Булу ихтимал, үзем йөрмәсәм, бу җирләрдә минем ерак бабаларым йөргән. Бишенче бүлек. Төнлә авыл хатыны вагоннан төшеп калган. Сержант кич полкташы янына киткән җиреннән кире кайтмады. Купыда без тәти халатлы хатын белән икәү генә калганбыз. Одесса шушымыни инде, дидем мин, поезд яныннан шәһәр кырылмалары уза башлагач. Бик шушы. Хәзер без Пересып белән Молдаванка аша узабыз. Купыдаш хатын парчалы халатын үтә күренеп торган нейлон блузкага алыштырып өлгергән иде. Одессаны башкача күз алдыма китерә идем, дидем мин. Одессаны башкача? Одессаның башкача булуы. Күләсемне китердең. Мәскәү беренче шәһәр, әмма Одесса да икенче түгел бит диләр бездә. Юлдашымның минем сүзләргә бик хәтере калган иде. Бераз суыныр өчен ул тагын бер мәртәбә чемоданнарын барлап чыкты. Поезд туктады. Каршы алырга килгән ир купыдашымның чемоданнарын күтәреп алып чыгып китте. Вагон эче бушап калды.
Мин Одессаның кояшка кызган перронына чыктым. Шәһәрнең ак акациялары чәчәкләрен койганнар. Каштан агачларының чикләвекләре җитлегеп килә. Вокзал каршындагы мәйданда күгәрчен көтүе җим чүпләп йөри. Трамвай юлы буенда аяксыз ир үтеп баручыларны сыбызгы сатып алырга кыстый. Каршыма эт җитәкләгән хатын килә иде. Этнең танавы йодрык белән дөмпәсләп җәлпәйткән шикелле шикатсез, ямьсез. Эт хуҗасының күлмәгенә янар тау рәсеме төшкән. Кара ефәккә ясалган зәңгәр янар тауның кратерыннан кызыл ут көлтәсе күтәрелә. Кратер күлмәк хуҗасының нәкъ хисләр кайный торган гәүрәт җиренә туры килә. Бу хәл күңелемне күтәреп җибәрде. Чемоданымны җиргә куеп туйганчы көлдем. Күптән елмайганым юк иде. Бик әйбәт булды әле. Мондагы хатыннарның барысы да шушындый гаҗәп рәсемле күлмәк киеп йөрсәләр, мондый күлмәк киюнең үзенә күрә сире дә булса, бу шәһәрдә әллә нинди серле нәрсәләр бардыр әле, дип уйлап куйдым мин. Вокзал ишегеннән чыгу белән уң якта мәйдан кырыена троллейбус көтүчеләр чиратка тезелгәннәр. Чиратка баскач, хуҗалык сумкасы күтәргән агайдан пароходчылыкка бару юлын сорадым. Беренче троллейбусның кая тукталганын беләсезме? Дерибас урамын. Аны да белмисезмени? Шуңа утырыгыз да Дерибас урамына җиткәнче барыгыз. Уң якта зур сарай күрерсез. Сул якта Дерибас урамы булыр. Пароходчылык нәкъ шул йортта. Туктале, бик кызык аңлатты бу. Бу кешенең сүзе дөрес булса, пароходчылык Дерибас урамы дигән йортта булып чыга. Ифрат кызык шәһәр икән бу Одесса. Сезгә пароходчылыкка барырга кирәкме? Пароходчылыкка барасыгыз килсә, беренче троллейбуска утырмагыз. 4нче троллейбус белән таможня мәйданына кадәр барып, бер бик биек баскычтан өскә күтәреләсез дә, пароходчылыкның нәкъ... Хатын сүзен йомгаклап өлгерә алмый калды. Аның кулындагы тавык очарга теләп талпынырга тотынды. Хатын тавыкның канатларын артка кайрып тотты да, троллейбус көтүчеләргә базарда шушындый тавыкларның бүген ни хак торулары турында сөйләргә кереште. Одессаны белмәгән кешегә шундый чытырлы юл өйрәтәләрмени? Син егет кеше беренчегә дә, 4нчегә дә утырма. Әнә теге эт җитәкләгән хатын басып торган җиргә туктыйсы автобуска утыр. Ул сине пароходчылыкның капкасы төбенә үк илтеп куячак, диде яшь кыяфәтле чибәр карчык. Мин карчык күрсәткән якка караган идем, теге күлмәгенә янартау сурәте төшкән хатынны күреп алдым. Тагын мәзәк булып китте. Менә кайда икән ул экзотика. Киңәш биргән кешеләрнең берсенең дә хәтерен калдырмас өчен, бер нинди транспортка утырмыйча, шәһәр үзәгенә таба җәяү генә киттем. Пароходчылык Одессаның данлыклы урыны икәнлеге күзгә күренеп тора иде. Шулай булмаса, очраган бер кеше аның кайда икәнлеген белмәс иде. Өстәвенә халыкның пароходчылыкны яратканы сизелеп тора. Димәк, пароходчылык бик абруйлы урын. Алтынчы бүлек. Урамның ике ягында үскән чинар агачларының ботаклары юл уртасында бергә тоташканнар. Урам өстендә яшел түбә барлыкка килгән. Яфраклар аша аска яшькелт яктылык үтеп керә. Монда Мәскәүдәге шикелле ашыгу юк. Одессалылар кибет витринасы алдына туктап, озак итеп карап торалар. Танышларын очратсалар, бер-берсенең сәдәфләренә ябышып, туйганчы сөйләшәләр. Әңгәмәне тәмамлап, урыннарыннан кузгалгач та, кире әйләнеп килеп тагын сөйләшәләр. Ләкин ни өчендер әйтәсе килгән сүзләрен әйтеп бетерә алмыйлар. Пушкин урамы. Монда йортлар гаҗәп матур иде. Венеция готикасы ысулында төзелгән бер сарай яныннан җиткәч, чемоданымны тротуарга утыртып, сокланып карап тора башладым. Йортның фасадын каплаган бизәкләр гарәп орнаменты белән ярыша алырлык. Соклануымны яшерә алмыйча, хайран калып торганымны күргәч,
Урамның икенче ягындагы эскәмиядә газета укып утыручы карт урыныннан кузгалып яныма килде. Одессалы сөйләшергә әвәз кеше иде. Данлыклы эш биржасы инде бу. Элек кешеләрне шушында эшкә яллый торган булганнар. Хәзергечә әйткәндә, монда кадрлар бүлеге. Революцияга кадәр шәһәрдә ул бер генә булган. Хәзер монда филармония. Филармониясы бар, артистлары бар, концертлары да булып тора, әмма концерт залының акустикасы юк. Шын акустикалы залның нинди икәнлеген беләсегез килсә, безнең опера театрына барыгыз. Опера бинасы моннан да гүзәлрәк. Аның дөнья күләмендә беренче урында торганлыгын һич шиксез беләсез инде. Элек Вена шәһәрендә дә шушында театр булган. Ул сугыш вакытында җимерелгәч, бу бер үзе калды. Ишеткәнем бар иде шул, дидем мин, картның күңелен күрү өчен. Опера сәхнәсендә пышылдап сөйләшкән тавыш залның барлык почмакларында ишетелеп тора. Акустика ягын алай артык кайгырту кирәк булды микән соң, дидем мин. Одессалылар сәхнәдә дә урамдагы кебек кычкырып сөйләшсәләр, тамашачыларның колаклары нишләр? Карт минем шаярып әйтүемне аңлап өлгермәде булса кирәк. Ул шәһәрнең башка данлыклы биналары турында сөйләргә кереште. Бу кешенең тиз туктарга исәбе юклыгын аңлагач, кузгалып киттем. Миңа тагын сокланырлык берничә йорт очрады. Ләкин алар янына туктап тормадым. Бары тик бу йортта 1821-1823 елларда биек рус шагыйре Александр Сергеевич Пушкин яшәгән дип язылган фасад янына туктап карап тордым да юлымны дәвам иттем. Белмим нилектәндер, минем яраткан язучыларымның күбесе азмы-күпме шушы шәһәрдә яшәп киткәннәр. Максим Горький монда үзенең Челкашын тапкан, Бунин, Куприн, Паустовский, әле мин барган урамның ташларына басып узганнар. Исаак Бабель, Юрий Олеша, Илья Ильф, Евгений Петров, Эдуард Багрицкий, Валентин Катаев шушы чинар агачлары астында йөргәннәр. Одесса бәхетле шәһәр. Илнең кайсы шәһәре әле шундый данлыклы язучылар иҗатында чагыла. Мәшһүр шәһәр турында язу үзенә күрә әдәби жанр бит ул. Күп язучылар менә шундый калалар турында яңа фикер табып, яңа тасвирлаулар калдырырга тырышканнар. Дерибас урамына җитеп, уңга таба борылган идем, каршыма кыңгырау шылтыратучы кеше килеп чыкты. Урам уртасына туктаган цистерна янында икенче берәү кыңгырау тавышына чыккан кешеләрнең бидоннарына күбекләндереп керосин агыза иде. Монда керосинны да музыка белән саталар икән дип уйладым мин. Ныгытмалы кирмәнгә охшашлы пароходчылык бинасы Дерибас урамыннан караганда башка йортлардан аерылып тора иде. Бер квартал чамасы аска төшкәч, шул йортка таба борылдым да, капкадан чыгып килүче диңгезчедән кадрлар бүлегенең кайда икәнлеген сорадым. Ул монда түгел, диңгез буе бульварында. Моряк минем белән Пушкин урамына кадәр күтәрелеп, кадрлар бүлеге урнашкан йортны күрсәтте. Данлыклы опера театры бинасы яныннан узып, Пушкин һәйкәле куелган мәйданга килеп чыктым. Шушы мәйданнан башланып киткән аллея биек ак сарай янына җитеп тукталган. Сулда классик усулда салынган биек йортлар, уңда агачлы каплаган текә яр астында порт як-якка сузылып киткән иде. Причалга береккән зур тимер карапның трюмыннан порт краннары тәлгәш-тәлгәш тагылган мичкәләр күтәрәләр. Карап белән склад арасында йөк ташучы автокаралар кайнашып йөри. Биек таш койма артында тау-тау товарлар арасында маневр ясаучы паровозлар чабыша. Монда чит кешегә аңлашылмый торган зур мөһим эш бара. Кыяшта кызынып ятучы кит балыкларына охшаш зур океан пароходлары тышкы рейдта портка керергә чират көтеп торалар. Кырмыскадай тырыш, көчле буксир зур карапны пирслар арасыннан порт уртасына сөйрәп чыгарды да, борынын ак маяк ягына каратып борып куйды. Пароходның артында су кайный башлады. Дөбер шатыр килеп, якорь чылбыры шуыша. Пароход теләр-теләмәс кенә урыныннан кузгалып, әкрен генә тышкы рейдка чыга башлады. Ачык диңгезгә чыккач, карап җитезләнеп, дулкын кузгатып алга омтылды. Кайсы океан аша нинди илләргә юл тота икән бу карап? Бәлки ул Атлантиканы кичеп, көнбатыш ярымшарга юнәләдер. Я булмаса, Сөәеш каналы аша җылы җилләр ягына, көньяк диңгезләренең яшел атауларына таба юл тотадыр.
Һаман кичерәя барган караптан күземне ала алмыйча, аның офыкка кереп югалганын карап тордым. Бәлки, мин утырып китәсе пароход та кузгалырга әзерләнә башлагандыр. Тизрәк барып эшкә урнашырга кирәк. Ашыгырга кирәк, соңга калырга ярамый. Мин тиз-тиз атлап кадрлар бүлегенә юнәлдем. Җиденче бүлек. Кадрлар бүлеге начальнигының кабинетына кергәндә, эш вакыты тәмамланып килә иде инде. Кабинетка керү белән хуҗа секретарь кызны чакырып, кабул итүне туктатырга кушты. Люба, шушы иптәштән соң беркемне дә кертмә. Иртәгә прием юк. Мин башкарма комитет утырышына китәм. Начальник минем кагазьләремне күз йөртеп кенә укып чыкты. Сезне монда кем чакырды? Беркем дә чакырмады, үзем килдем. Киңәшем шул. Акчам бар чакта тизрәк билет ал. Безгә матрослар кирәкми. Безгә беркем дә кирәкми. Начальник ялтырап торган шәчсез башын учы белән сыпырып алды да кагазьләремне кире үземә сузды. Үз кешеләребезне кая куярга белгән юк. Ишеттеңме киңәшемне? Шәһәрнең күркәмлеге, очраган кешеләрнең нәзакәт күрсәтүләре, килгән көнне үк начальникның туры үзенә эләгә алуым мине канатландырып җибәргән иде. Эш пешә дип куанып та куйган идем. Башта начальник әйткән сүзләрнең мәгънәсенә төшенә алмадым. Мин аларны башка кешегә төбәп әйтелде дип ышанырга тырыша идем. Миңа Феликс Каминский сезнең белән сөйләшергә кушкан иде. Сез аны белә торгансыздыр бит. Без Феликс белән бергә укыдык. Каминский түгел, министр иптәш Бакаев приказ бирсә дә урнаштыра алмыйм. Урын юк. Аңладыңмы? Начальник сөйләшүнең тәмамланганын белгертеп, өстәл читендәге төймәгә басты. Мин мондый финалга әзерләнмәгән идем. Хыяллана торгач, үземнең диңгезче булуыма тәмам күнегеп киткән идем инде. Гадәттә хыял белән яшәүчеләр планнары җимерелсә каушап калалар. Мин дә каушадым һәм таш стенага маңгаем белән бәрелеп мингрәүләнгәндәй булдым. Әйләнә-тирәне күрү, бәяләү сәләте юкка чыкты. Инстинктка ияреп, каядыр атлый башладым. Башымны күтәреп карауга, алдымда вокзал бинасы торганын күрдем. Вокзал баскычыннан менгән чакта, кадрлар бүлегендә онытылып калган чемоданым искә төште. Туктале, мин ничек монда әйләнеп килгәнмен соң? Чемоданымны алып китсәләр? Башын югалткан, шәчен кызганып еламый. Мәйдан аша чыгып, беренче троллейбуска утырдым да, Диңгез буе бульварына кире әйләнеп кайттым. Сигезенче бүлек. Кадрлар бүлегенә җыелган диңгезчеләр таралып беткәннәр. Бульвар эскәмияләрендә ниндидер бәхетле кешеләр утыралар. Агач төпләренә төркем-төркем җыелып, кемнәрдер сөйләшеп торалар. Мин төркемнән төркемгә күчеп, кешеләрнең нәрсә турында сөйләшкәннәрен тыңлый башладым. Капитан пароходка кире кайтаруларын сорап, кадрлар начальнигына радиограмма биргән, диде күксел куртка кигән егет. Инспектор җибәрми, резервта тота. Бүген Курененконың үзенә кергән идем. Ул да инспектор сүзен кабатлый. Карга күзен карга чукымый. Алар үз кешеләрен урнаштырырга тырышалар. Туган томашаларын, әшнәләрен. Хәзер резерв 600-дән арткан диләр. Озакламый шушы санга быел училище бетерүчеләр өстәләчәк.
Диңгезче формасы кигән киң җилкәле тәбәнәк кеше ачу белән җиргә төкерде. Урын җитмәслеген белгәч, яңа кадрлар җыймас кайданы. Әле күптән түгел ут сүндерергә әзерләнгәндәй ашыгып кеше җыйдылар, диде күксел куртка кигән егет. Лыгырдыйсыз акыл ияләре, диде моңа кадәр сүзгә кушылмыйча тыңлап торучы чибәр грузин. Гайбәтче хатыннар шикелле, кем нәрсә әйтсә шуңа ышанып, котко таратып йөрисез. Бүген генә кадрлар бүлегендә кочегарлар җитми дип, кеше эзләп йөргәннәрен күрдем. Дөрес, аларга һәр вакыт кемдер җитми, ә сине барган саен урын юк дип борып җибәрәләр. Минем күршем боцман отпускыдан соң бер көн резервта утырмыйча диңгезгә чыгып китте. Дөресме соң бу, ә? Карт диңгезче тәмәке кабызды. Шулай шул, кирәкле кешене кадрлар бүлегендә озак тотмыйлар. Узган елларны җәйге отпускылар башланган вакытта резервта кеше калмый иде. Хәзер айлар буе кадрлар бүлегенең бусагасын таптап та пароходка эләгеп булмый, диде диңгезче формасы кигән егет. Мин эскәмиядәге буш урынга утырдым. Диңгезчеләр әйткән сүзләр дөрес булса, тиз генә эшкә урнашып булмаячак иде. Бу инде минем планнарымның җимерелүе. Әмәтгали дөрес кисәтте. Һавадагы тырнага караганда кулдагы чыпчык ышанычлырак. Университеттан киткәнче пароходчылыкта урын барлыгын белешеп карыйсы калган. Хәзер бу шәһәр миңа чит, ямьсез булып тоела иде. Хәтта кешеләре дә әллә ничек кыланчык, тәкәббер күренә башладылар. Монда минем танышларым, урнашыр урыным юк. Нишләргә? Җиргә төшеп килгән караңгылык шомлы, шәфкатьсез иде. Диңгездәге утлар ярга мәрхәмәтсез салкынлык тараталар. Ерак юлдан кайтканда безнең авыл утлары төнге караңгылык аша җимелдәп, сагынып көтеп торалар иде. Ул утларның җимелдәвендә авылның кайгыртучанлыгы сине үз итүе өстәлә иде. Юл йөреп арыгансың, яңгыр киемнәреңне чылаткан, синең ашыйсың, ял итәсең килә. Утлар караңгыда җимелдәп, сер бирмә егет, ерак калмады. Сине монда җылы өй, йомшак ястык көтә. Җылы су белән юынып җибәрерсең, арыган аякларыңа көч кереп китәр, дип рухландырып торалар иде. Диңгездәге утлар киресенчә, үзара күз кысышып, минем шушы хәлгә калуымнан көләләр иде шикелле. Кадрлар бүлеге урнашкан йортның өске катларында ут ала башладылар. Тәрәзәләрдән урамга саргылт тонык яктылык серпелде. Тәрәзә каршысыннан ниндидер шәүләләр үтеп китә. Бу йортта яшәүчеләр табын янына җыелырга әзерләнеп йөриләр булса кирәк. Искә, бәгыремне көйдереп, Валерия белән консерватория залында концерт тыңлаган кич килеп төште. Яшәү тәҗрибәсе дә юк түгел инде, һаман акыл керми. Һаман үз җаеңны карый белмисең, үзеңә нәрсә кирәклеген, яшәү рәтен аңламыйсың. Шул калаятәчнең сүзенә ышанып, нигә төпләнеп яшәгән җиреңнән кузгалып китәргә иде? Кара ярыңа кайтып киткән булсаң, хәзер койма буендагы бүрәнәләр өстендә балаларның авыл башына сыер сакларга киткәннәрен карап утырыр идең. Я булмаса, яшьләрне кичке уенга чакырган гармун тавышына турылап, клуб янындагы бакчага таба юл тотар идең. Йөзү эше турында сөйләшүче кешеләр әкренләп таралып беттеләр. Диңгез буе бульвары күңел ачарга чыккан кешеләрне кабул итте. Мин утырган эскәмия каршысыннан яшь кызлар, җиткән егетләр килешеп уздылар. Ике яшь кыз җитәкләшеп, бер-берсенә сер сөйләп баралар иде. Бәлки бу кызлар да минем шикелле эшкә ашмасы хыяллар белән әсәрләнеп йөриләрдер. Монда йөрүчеләрнең көндәлек эшләре башкарылган, аш ашалган, алар күңел ачып йөриләр. Өйгә кайтуга аларны җылы ятак көтә. Алар гамсезләр, шат күңеллеләр. Алар аллеяны яңгыратып шатланып көләләр. Бу кешеләр синең ахмаклыгыңнан көлә торганнардыр инде. Дон Кихот син, Габдрахман. Сиңа картайганчы акыл кермәячәк. Тәнкыйтьтән соң бераз эш бушагандай булып китте. Мин урынымнан кузгалып, Пушкин урамына чыктым. Килгән юлымнан кире вокзалга таба атлый башладым. 5 минуттан Мәскәү поезды кузгалып китәчәк. Озатучыларның вагоннан чыгуын үтенәбез. Билетларыгызны озатучылар алып китә күрмәсен. Янымда чигән хатыны бала имезеп утыра. Минем аяк очымда 2 солдат башларын бер-берсенең җилкәсенә салып йоклыйлар. Бу минем хәтеремдә калган төннәрнең иң озыны. Таң атуга ышанычым югала язган төн.
Поезд китү турындагы белдерүдән соң зал бушап кала да, бираздан тагын халык җыела. Халык күп чакта урын эзләп йөрүчеләр йокларга ирек бирми. Халык азайгач йокыга китә башлау белән милиционер килеп уята. Гражданин, утыргыч яту өчен ясалмаган. Әнә ничә пассажир урын тапмыйча басып тора. Мин читкәрәк шуышып, басып торган кешеләргә урын бирәм. Урын бушау белән тагын йокыга китәм. Кабыргаларым сызлый, шигәләрем кысып башым авырта. Кайнар шулпа ашыйсым, чәй эчәсем килә. Кесәмдәге акчаны учыма бушатып, тагын санап карадым. Кая инде билетка җитү? Акчам чемоданымны посыл китеп салырга җитсә, билетсыз да китеп булыр иде. Рөхсәтсез генә вагонга кереп утырырга тәвәккәллек җитмәде. Шулай икеләнеп утырган арада Мәскәүгә 2 поезд китеп өлгерде. Бушлай бирелә торган хәрби литерны билетка алыштырып, офицерлар вагонына гына утырып йөргән чаклар искә төште. Ул чакларда поезд көткәндә ресторанга кереп, кыйммәтле ашамлыклар белән тукланып чыга идек. Беренче мәртәбә очучы киемен киеп, авылга кунакка кайткач, гомуми җыелышта партия оешмасы секретаре безнең буынның ничек алга китүен күрсәтү өчен авыл халкына булай дип сөйләде. Бәкер агай мәрхүм гомер буе иген игеп яшәгән гади бер крестьян иде. Аның улына карагыз, безнең Габдрахман летчик, офицер. Залда утыручылар дәррәү минем якка борылдылар. Ул чакта мин дә секретарның сүзенә ышана идем. Горурланудан клуб түбәсенә менеп әтәч булып кычкырасым килеп китте. Җыелыш беткәнче ука погоннарымны ялтыратып кәпрәеп утырдым. Бүген минем күңелемне бер шөбһәле сорау тырный. Дөресме секретарның фикере? Дөресме? Дөресме? Шушы сорауга җавап эзләгәндә, көндәлек тормышта кулланыла торган шома, кулай фикерләрдән тирәнрәк яткан гаҗәеп бер хакыйкать барлыгын аңладым. Игенчегә чин тага торган гадәт булса, минем әтиемнең званиесе ким дигәндә генерал булыр иде. Ул чыннан да игенчелек генералы иде. Генерал буларак әти мәрхүм ел сайын дивизияны туйдырырлык икмәк үстерде. Ә мин юеш борын лейтенант шушы хакыйкатьне белмичә, әтиемнән югарырак күтәрелдем дип кәпрәеп йөрдем. Өлкән буын безгә дәрәҗәне кызганмыйча, зур юмартлык белән мул итеп бирде. Үзләре патша заманында һәм әле һаман хокуксыз наданлыкта яшәгәч, алар безне кеше итәргә тырыштылар. Безнең белем алуыбызга сабыйларча куандылар. Белем безгә акыл, тәүфыйк алып килер дип өметләнә иде безнең әтиәниләребез. Без инде әкренләп белем алуны диплом алуга әйләндереп киләбез. Диплом синең белемеңне, дәрәҗәңне күрсәтә. Диплом алу белем алудан җиңелрәк тә, файдалырак та. Диплом кагазын кешегә күрсәтеп мактанып йөрергә була. Чемоданымны саклау камерасына илтеп тапшыргач, бәдрәфкә кереп салкын су белән битемне юдым. Кичке поездга кадәр 12 сәгать вакыт бар иде әле. Тагын бер мәртәбә шәһәр карарга, кадрлар бүлегенә кереп, яңадан эшкә урнашу мөмкинлекләрен җентекләп тикшереп чыгарга кирәк. Мин бит эшкә урнашу турында кайгыртмадым әле. Тәҗрибәле кешеләр белән киңәшергә, диңгезчеләр белән сөйләшеп карарга кирәк. Булай беренче уңышсызлыктан куркып, артка чигенү дөрес булмас. Шәһәр йокыдан уянып, көндәлек эшенә керешеп килә иде. Урам себерүчеләр төнлә кыелган яфракларны җыеп, чүп савытларына тутыралар. Урамдагы кешеләрнең күбесе хатын-кыз. Алар җилкәләренә элеп чыккан киемнәрен төзәтә-төзәтә базарга чыгалар. Мин кайсы якка баруыма әһәмият бирмичә, яңа йокыдан уянган шәһәр эченә кереп киттем. Бу тирәдәге йортлар үзәктәгеләргә охшамаган иде. Аларның күбесе 2-3 катлы итеп диңгез туфыннан салынган. Бу урамнарда көньяктагы аксыл тузан, кояшка каралган җылы таш кыймалар, аулак, күләгә урыннар ешрак очрый иде. Шәһәр читендәге бер катлы йортларның төзелешендә төрки халыклар йогынтысы сизелә. Украиннар йортларын башкачарак итеп салалар. Башымны күтәреп, йорт номеры астына язылган урам исемен укыдым. Дала урамы. Урам һавасында әз булса да дала исе сакланып калган. Мондагы тормышта Бабель хикәяләрендә очрый торган буяулар бар. Һәм каным, күзәнәкләрем генә тойган астыртын танышлык. Урам почмагында 5-6 хатын пычак чарлатырга чират торалар.
Кайраучы аларга ниндидер көлке сүз сөйли. Хатыннар дәррәү көлеп җибәрәләр дә, карт сөйли башлагач, көлүләреннән туктап, тагын тыңларга тотыналар. Шул хатыннар янына җиткәч, туктап, бераз карап тордым. «Диңгез буе бульварына ничек барып була?» – дип сорадым. «Менә бу урам белән бераз баргач, Преображенскийга чыгарсыз. Шуннан бераз баргач, Дерибас урамына җитәрсез. Дерибас урамы сезне бульварга алып төшәр». Бу юлны бөдрә чәчле хатын өйрәтте. Блондинкалар йомшаграк күңелле булалар. Сары чәчле хатынның мине җәяү йөртеп интектерәсе килмәде ахры. «Трамвай барында нигә җәяү йөрергә? Әнә теге тукталышта 28-нче трамвайга утырыгыз да үзәккә кадәр барыгыз. Дерибас урамыннан бульвар күренеп кенә тора», – диде. Пычак кайраучы янына җыелган хатыннарның миңа тагын берничә юл өйрәтәчәкләрен сизеп, мин бөдрә чәчле хатын өйрәткән юл белән тизрәк китеп бардым. Кадрлар бүлеге ачылырга 2 сәгатьтән артык вакыт бар иде әле. Мин башта Преображенский урамын эзләп таптым. Язуда бу урам Совет армиясе урамы дип атала иде. Одесса урамнарын күбрәк иске исем белән атап йөртәләр. Икешәр исем буталыш кертә, эзләгән йортны табуны читенләштерә. Урамнарны иске исем белән атау үзенә күрә кала тарихын белгәнлекне, димәк, шәһәрдә күптән яшәгәнлекне күрсәтә. Шунлыктан искечә атап йөртүне бетерүе бик кыен. Дерибас урамына берничә мәртәбә яңа исем кушып караганнар. Ләкин беркем дә аны яңача атамаган. Исем яңарту белән мавыгучылар граф Дерибас исемен калдырырга мәҗбүр булганнар. Дерибас урамына җиткәндә ашханәләр ачыла башлады. Зур универмаг белән янәшә ашханәгә чәй эчәргә кердем. Минем бәхетемнән ашханәдә ипине бушка бирү модага кереп бара иде. Без студентлар бу хәлне коммунизмның тормышка аша башлавы дип шатланып каршы алган идек. Турап куйган ак икмәк өстәлләрдә өелеп ята. 1-2 стакан чәй сатып ал да туйганча ашап чык. Мыскыллы стипендия кесәдән саркып беткәч, безне еш кына шул түләүсез коммунизм икмәге ачка үлүдән коткарып кала иде. Тугызынчы бүлек. Сәгать 8-ләр тирәсендә кадрлар бүлеге янына диңгезчеләр җыела башлады. Сүз һаман резервтан котылып, тизрәк еракка йөзә торган пароходка эләгү турында бара. Ишеткән сүзләрне бергә җыеп анализ ясаганда, диңгезчеләрнең һәммәсендә яхшырак пароходка, акыллырак капитан кулы астына тату яшәүче бердәм коллективка эләгү теләге яши иде. Тыңлап йөри торгач аңлашылды. Диңгезчеләр начар пароходның әйбәт капитанына эләгүне яхшы пароходны йөртүче начар капитан белән эшләүдән артыграк күрәләр икән. Аларның һәр экипажны дөрес бәяләүләре, пароходчылыкта эшләүче капитаннарның, помполитларның холыкларын, уңай һәм кире якларын белүләре тәмам хайран калдырды. Кадрлар бүлегендәге характеристикаларны диңгезчеләр биргән бәя белән чагыштырып карыйсым килеп китте. Андагы кагазьләргә телгә алынган кешеләрнең үзенчәлекле сыйфатлары диңгезчеләр сөйләгәнчә язылган микән? Юктыр, бюрократик урын бит. Минем төркемнән төркемгә күчеп, тыңланып йөргәнемне күргәч, мондагы кешеләр шикләнә башладылар. Аларның кайберләре мине күрү белән сөйләшүдән туктылар иде. Булар мине әллә шымчыга саныйлар инде, дип уйлап алдым да, диңгезчеләр яныннан читкәрәк китеп, чинар агачына барып сөялдем. Агачның салкынча кайрысына аркамны терәвем булды. Кемдер арттан килеп, ике беләгемнән эләктереп алды. Мине тоткан куллар шуышып аскарак төштеләр. Менә кулларымны кайырып артка таба бордылар. Мин агачка бирегеп калдым. Янчыгыңмы, җаныңмы? Җибәрегез, кулны сындырасыз бит. Кара, валлаһи син, әллә күземә күренәме дип торам. Кулымны кайырган кеше агач артыннан чыгып җилкәмнән кочаклап алды. Эдик дус, нишләп йөрисең монда? Үзең нишләп йөрисең, старик? Мин монда эш эзләп килдем, син ялдамыни? Бер кызып киткәч, сорау бирүдән тыелып булмый иде.
Минем әниләр монда бит. Кайтуыма 20 көн инде. Хәтерләдем, син Одессалы бит. Сахалинда чакта Одесса турында сөйләп, теңкәмне корытуың әле дә исемдә. Ялга кайтуыңмы ни? Юк, бөтенләйгә кайттым. Хәрби хезмәт сиңа ошый иде. Куып җибәрмәгәннәрдер бит. Әллә берәр нәрсә булдымы? Синең шикелле аварияга очрап, геройларча кайтып китү безгә эләкмәде. Хәзер ракета очыры, дустым. Бомбардировщикларны свалкага озата башладылар. Безнең полкны кыскарттылар. Синең дусларыңның күбесе гражданкада эш эзлиләр. Эдикның үз күзем белән күреп, аның белән үзебезнең полк хәлләре турында сораштырып торсам да, бу очрашуның өнемдәме, төшемдәме икәнлегенә әле төшенеп җитмәгән идем. Шанырлык та түгел бит. Эдуард Гончаров белән без 2 ел бер эскадрильядә хезмәт иттек. Радиф Агиш белән очрашканчы, ул минем иң якын дустым иде. Без аның белән кичләрен офицерлар йортына танцага йөрдек. Мине армиядан озатканда, Эдик хәрби академияга керергә әзерләнеп йөри иде. Мин тагын полкташларым турында сораштыра башладым. Безнең эскадрильяны да тараттылармы? Таратмый нишләсеннәр? Әйттем бит, ракета очыры башланды дип. Агишевның кая киткәнлеген беләсеңме? Эскадрилья командиры майор Алмазов кайда хәзер? Безнең укчы радистыбыз Асташка үзенең Херсонына кайтып киттеме? Эдик тәмәке кабызды. Бергә хезмәт иткән кешеләр турында сөйләгәндә, ул да минем шикелле үк дулкынлана иде. Асташканың маҗаралары турында сөйли башласам, ышанмассың да. Син киткәч, Асташканы капитан Булгаркин экипажына күчергәннәр иде. Володя Лазуткин син барында ук аның белән оча башлаган иде бит инде. Булгаркинның звеносын кытып шартларында очуны үзләштерергә билгеләделәр. Ай ярымнан звеноның 2 экипажы шәһәргә әйләнеп кайтты. Булгаркин экипажын озак көттеләр. Аларның кая югалулары турында хәбәр-хәтер юк иде. Вертолет җибәреп тә эзләтеп карадылар. Поляр станцияләреннән соратып та тикшерделәр, ләкин аларның эзләре югалган иде. 6 айдан Булгаркинның семьясына пенсия билгеләделәр. Лазуткинның хатыны күрше полкның бер техник лейтенантына кияүгә чыкты. 9 ай дигәндә Булгаркин, Лазуткин, Асташка полкка кайтып төшмәсеннәрме? Самолетлары ватылгач, алар кеше аягы басмаган тундрага сикергәннәр икән. 2 атна адашып йөргәннәр. Шуннан соң аучы шукчыларга юлыкканнар. Аучылар кышлагына елына бер генә мәртәбә вертолет килеп, ашамлык калдырып китә икән дә, шуның белән ел буе бәйләнеш туктала икән. Вертолет килгәнче безнең очучыларыбыз аучылар арасында яшәгәннәр. Эдик сөйләвеннән туктап миңа карады. Туктале, Габдрахман. Эш эзлим дип шаяртмыйсыңдыр бит. Сине Мәскәү университетына укырга кергән дип сөйләгәннәр иде бит. Без инде синнән күренекле галим чыгар дип көтә идек. Теория ягына бик әвәз кеше идең бит син. Минем университеттан китүемне беркем дә хупламады. Башлаган эшне тәмамлау кирәк иде. Бераз дуамаллык эшләп ташладым шикелле. Хәзер соң инде. Диплом алырга ничә ел калган иде соң? 2 ел. Алай булгач бетерергә кирәк иде шул. Югары белем инде ул. Армиядә дә хәзер югары белемсез бер нәрсә эшләп булмый башлады. Урта белем белән анда да ерак китәрлек түгел. Югары белемле офицерлар кыскартуга эләкмәделәр. Син дә дипломга шулай карыйсың икән, дидем мин Эдикка. Югары белем дәрәҗә түгел бит ул. Институт дипломын погонга таккан йолдыз шикелле итеп, кешегә күрсәтеп йөрү дәүләткә никадәр зыян китерә. Чын реаль белемне һөнәргә әйләндереп, эштә кулланып була. Тормышта кулланырга ярамаган белем нигә кирәк? Мин бер тын Эдикның монда килеп чыгуына ышанмыйча карап тордым да сөйләвемне дәвам иттем. Укыганда әдәбият фәнен өйрәнү миңа бик ошый иде. Педагоглык көн тәртибенә баскач, бу фәннең миңа кирәк түгеллеген аңладым. Шуңа күрә укуны ташлап китәргә туры килде, дустым. Университетка керер алдыннан бу турыда уйланмадыңмы? Уйладым. Ул чакта үзең беләсең, диңгезчеләр әзерли торган училищега керү өчен медицина комиссиясын үтәргә кирәк иде. Сәламәтлегең начар дип, геология факультетына да алмадылар. Әдәбият яраткач, филфакны сайлаган идем, инде аңладым.
Мин филолог була алмаячакмын. Эдик кулын минем җилкәмә салды. Ярый әле син бу хакыйкатьне аңлый алгансың. Дипломына, я булмаса акчасына кызыгып, гомер буе күңеленә ошамаган эшне эшләүчеләр дә бар бит. Үзең күңелең тарткан эшкә урнашырга йөрисеңме соң? Мин Эдикнең нинди эш белән мавыкканлыгын белә идем. Бәлки сиңа радиотехниканы ташламаска кирәктер. Мин белештем. Һәр пароходта радиостанция бар. Морзе азбукасын ныклап үзләштерсәм, радист булып эшли алачакмын. Авиациядә чакта ук мин радистлыкка күчмәкче булып йөридем бит. Хәзер инде ничек булса да теләгемә ирешергә иде исәп. Башка җирдә дә пароходчылык юк микән? Син бу турыда белешеп карамадыңмы? Дидем мин Эдикка. Белешеп карадым. Одессада кит аулау экспедициясе бар. Анда да урын юк. Ждановта пароходчылык бар. Андагы пароходлар чит илгә йөрмиләр. Баку шәһәрендәге пароходчылыкта да шул ук хәл. Владивостокта эшкә урнашу җиңел дип сөйлиләр. Сахалиннан соң минем консерв белән тукланып яшисем килми. Туклану дигәннән кайтып тамак ялгап алуга син ничек карыйсың? Кайткан чаклар булыр әле. Башта кунар урын табарга кирәк. Көннең кичкә ауыша башлавы мине борчый иде инде. Әйдә безгә кайтыйк. Эдик мине култыклап троллейбус тукталышын алып китте. Ял сезонының кызган чагы. Хәзер бер җирдә дә урын табып булмый. Тәкъдимнән баш тарткан булып, кыстатып тору бер дә табигый булып күренмәс иде. Мин Эдикка йөрдем. Вокзалга кирип, минем чемоданымны алып чыктык та, Куликовка дигән мәйдан аша 18-нче трамвай тукталышына юнәлдек. Унынчы бүлек. Трамвай көтүчеләренең күбесе олы фонтанда дача биләүчеләр һәм кыргый усулда ял итәргә килгән турист халкы. Тукталышта Одессаның җыр табигатьле карчыклары тозлы суда пешерелгән чәкәнле кукуруз, пшонка, стаканлап вак креветка саталар. Трамвай көтүчеләр шул креветканы сатып алалар да, эч пышканнан көнбагыш яргандагы шикелле кабыгын җиргә төкереп ашыйлар. Бала җитәкләгән чыган хатыны трамвай көтүчеләренең борындарына төртә-төртә кара борыч тәкъдим итте дә безнең янга килде. Хош исле кара борыч, шибәр егет алып җибәр, пакеты 3 сум гына. Эдик бер өлеш борычка акча түләде. Бу безнең ялгышуыбыз иде. Эдикның җиңеп булганлыгын аңлагач, ике чигән хатыны безне кысрыклап скверга алып кирделәр дә, ялтыравыклы тукымадан ясалган галстук сатып алырга үтереп кыстарга керештеләр. Мондый галстукларны мин Мәскәүгә командировкага килгән җитәкчерәк кешеләр муйнында күрә идем. Ялтырарга яратучылар зәвыгына туры китереп эшләнгән бу товарны кайдан табалар икән дип баш вата идем. Гаҗәеп галстукның чыганагын тапкач, ачыш ясаган галим шикелле шатланып куйдым. Тукталыштан читтәрәк, ак чәчәкле сәрби агачы төбендә яһүд малае трамвай көтүчеләрне картишкага төшерә. Мондагы кешеләрнең экзотика яратканлыгын зирәк малай аңлап алган булса кирәк. Аның кулында гади кайчы, фотопленка хезмәтен кара картон үти. Клиент 5-кә кадәр санап өлгергәнче, яшь рәссам аның профилен кайчы белән уеп та ташлый. Билгеле, кагазьдәге профиль картишкага төшүченекеннән матуррак чыга. Яхшылыкның кадерен белүчеләрдән яуган 3 сумлыкларны уңган малай кесәсенә тутырырга көчкә өлгерә. Булай озак көтүгә мәскәүлеләр түзмәсләр иде. Мондагы халык кабаланмый.
Трамвай көтүдән дә рәхәт табып, тукталышта тамаша карый. Аяксыз инвалид карлыккан тавыш белән «Раскинулось море»ны җырлап алды да, кулына бескозыркасын тотып халыкка мөрәҗәгать итте. Братишкалар, шибәр туташлар, геройлар, Одессага килгән кунаклар. Мин ирләренә тугры булган хатыннардан һәм хыянәтсез, намуслы, батыр ирләрдән генә алам. Ирләренә хыянәт иткән хатыннар, җәмгыять милкенә кул тидергән ирләр 1000 сум бирсәләр дә, мин аны кире битләренә ыргытам. Трамвай көтүчеләр арасында ирләренә хыянәт иткән хатыннар, җәмгыять милкенә кул тигергән ирләр билгеле юк иде. Шунлыктан аяксызның бескозыркасына шыбырдап вак акча ява. Инвалид халыкның юмартлыгын мактап җыйган акчасын кесәсенә тутыра гына башлаган иде. Кинәт милиционер пайда булды. Нишлисез сез, гражданнар, туктагыз. Сез бит кешене туры юлдан яздырып, паразит булып яшәргә мәҗбүр итәсез. Шушы инвалидка хөкүмәт яшәргә җитәрлек итеп пенсия түли. Эшлисе килсә, аңа уйнап кына эшләрлек эш тә бирәләр. Бу кешенең тамагы тук, өсте бөтен. Ул бит эшәр өчен акча җыя. Аңа акча биреп җинаять эш эшлисез, гражданнар. Инвалид җыйган акчасын ашыкмыйча гына кесәсенә тутырып бетерде дә, милиционерга кушылып, халыкны үгетләргә тотынды. Милиционер дөрес әйтә, братишкалар. Бирмәгез миңа, шибәр туташлар, геройлар. Мин аны барыбер эчеп бетерәм. Одессага килгән кунаклар. Акча кирәктән җырламыйм мин. Сезне яратуыма түзә алмыйча, йөрәгем җилкенеп, күңелем моңланганга җырлыйм. Сезнең шулай матур, бәхетле яшәвегезне күрү шатлыгыннан җырлыйм. Трамвай көтүчеләр рәхәтләнеп көләләр. Аларга кушылып, аяксыз инвалид та көлә. Милиционер ни эшләргә белмичә, бер тын халыкка карап торды да, кулын селтәп китеп барды. Култык таякларына таянып, инвалид җирдән күтәрелде. Ашыкмыйча гына бескозыркасының тузанын кагып киде дә, горур гына вокзал буфетына таба юл тотты. Еракта тимер тәгәрмәчләрнең рельска ышкылып чыңгылдаган тавышы ишетелде. Тавыш һаман якынлаша. Трамвай көтүчеләр сөйләшүдән туктадылар. Хәрби округ штабы каршысындагы тирәкләр артыннан трамвай килеп чыкты. 11 бүлек. Мондый трамвай Одессадан башка шәһәрләрдә дә булды микән? Трамвай юлы гадәттәгедән таррак. Үзе яшелчә сатар өчен вакытлыча гына оештырылган җәйге ларек шикелле. Тар такталардан гына әмәлләнгән. Түбәсе япон фанзасыныкына охшаш. Стена урынына пассажирлар коелып калмасын өчен тәбәнәк рәшәткәләр генә беркетелгән. Одессада яши башлагач, бу техниканың революцияга кадәр Бельгия акционерлары төзегәнлеген төпченеп белдем. Кыңгырау шикелле тормышны яңгыратып яшәргә яраткан Одесса халкына мондый трамвай кулай тоелган ахры. Башка маршрут трамвайларын күптән яңага алыштырсалар да, 18-нче трамвайны һаман саклый килгәннәр. Тәгәрмәчле беседкалар тукталышка килеп җитү белән халык дулкыны ишекләргә ташланды. 1 минуттан трамвай күч айырып азапланган умартаны хәтерләтә иде инде. Интеллигент кыяфәтле агайлар, матур, әдәпле апалар трамвай көтүчеләрне сабыр булырга, тәртип бозмаска өндиләр. Ә үзләре тәртип бозучыларны өтә-төртә ишеккә таба үрмәлиләр. Ниндидер сихерле көч, әдәпле генә әдәпсез арасындагы аерманы җимереп, кешеләрне кыргыйландырып трамвай эченә сөйри. Трамвайның рәшәткәләре шытырдап куба башлаганчы эшкә кеше тулды. Яшь малайлар кәшәнкә булып тышкы якка асылындылар. Шуннан соң культуралылар белән культурасызлар арасында сүз көрәше башланып китте. Билгеле утыра алмыйча тукталышта калучылар үзләрен ихлас күңелдән әдәпле сизәләр иде. Шушы дәлилгә таянып, алар кеше таптап кергән культурасызларны эшләре бушаганчы тәнкыйтьләделәр. Калучыларның үзләренә күрә өстенлекләре бар иде.
Алар без әдәп саклаганга күрә трамвайга эләгә алмадык. Тегеләр шикелле кыргыланмадык дип юана иделәр. Дөресен әйткәндә, трамвайга эләгүчеләрнең җаннары бөтенләй үк тыныч түгел иде. Алар тукталышта калучыларның әдәплерәк булуларын сизәргә теләмәсәләр дә сизделәр. Шушы тойгы астыртын гына аларның бавырларын авырттыра иде. Фани дөньяда бер генә нәрсә дә бушка бирелми. Фани дөньяда отыш, яуланыш, хәтта җиңү эшендә тутырып хак түләргә туры килә. Бәлки шунлыктандыр. Культуралылар белән культурасызлар арасында купкан гауга сүз көрәштерү белән генә шикләнеп калды. Трамвай кузгалып киткәч, без кабыргаларыбызны капшап карадык. Аллаһа шөкер, моратка ирешүбез корбансыз булды, дип уйладым мин. Шулай да куанырга иртәрәк иде әле. Бираздан басып торучылар белән урын биләүчеләр арасында дошмани капма каршылык барлыгы сизелә башлады. Әхлак ягыннан басып торучыларның хәлләре отышлырак иде. Көттереп тормыйча, алар урын биләүчеләрне тәнкыйтьләргә керештеләр. Тәнкыйть культуралы кеше карт-корыга, хатын-кызга урын бирергә тиеш дигән кагыйдә рәвешендә башланды. Утырып торучылар да бу кагыйдәгә каршы түгелләр иде. Аларның кайберләре бу тиешлекне теоретик яктан тирәнәйтеп тә җибәрделәр. Әмма урыннарыннан күтәрелеп, картларга, хатын-кызларга урын бирүче табылмады. Җимеш агачлары эчендә утырган чирәп түбәле ак йортлар, виноград сабаклары чорналган беседкалар әкрен генә артка таба йөгерә. Бер яктан мине Куприн әсәрендәге яшькә музыкантка охшаш кеше кыса. Икенче яктан ачык изүле, чәче маңгаена бүселеп төшкән яшь ир кабыргамны бораулый. Каршымдагы урында шүлмәкле гөл кочаклаган карчык буылып ютәли. Трамвайның дөбердәвенә вагон эчендәгеләрнең әңгәмә өзекләре килеп кушыла. Слава флотилиясе Гибралтарга кергән диләр. Алар узган айны 2 бүлмәле квартирага күчтеләр. Газлы туалеты ваннасыннан аерым. Балконына раскладушка сыя. Тапкан кемгә чыгарга. Ул бит привозда хамса белән сату итә. Гәпләшүнең темасы ашамлык хакларының күтәрелә торуы, яшь буынның өлкән буынга караганда начарая баруы кебек мәңгелек проблемаларга күчте. Аннан соң Одессада чын одессалыларның азая баруы турында сөйләшелде. Шушы әңгәмәне тыңлаганда трамвай уңга таба борылыш ясады да, янымдагы кешенең җилкәсе аша күкселләнеп яткан илаһи киңлекне күреп алдым. Зәңгәр су сәхрә ераклыкларга, офуклар артына китеп югала. Шушы мәңгелеккә охшаган чиксезлек алдында фани дөнья вакытчыллыгын беләсе, ишетәсе килми иде. Әңгәмә кинәт өзелде. Трамвай эчендә тантаналы тынлык урнашты. Мин моңа кадәр татымаган эчке дулкынлану аша күңелдә рәхәтлек туа башлаганын сизеп алдым. Көләч, зәңгәр күк, саф диңгез һавасы чыннан да тыйгысызлыктан арыган күңелгә шифалы ял биреп, йөрәк җилкенүен басарлык иде. 12-нче бүлек. Ишектән керү белән Эдик сөйли башлады. Армиядагы дустым Габдрахман кичә вокзалда кунган. Вәт юләр бәндә, ирекле көннән вокзалда кунып йөриләрмени? Нигә соң безгә генә килмәдегез? Диде Эдикнең әнисе. Эдикнең әбисе җиңел сөякле какча чибәр карчык хафалана башлады. Кура җиләгә кайнатып пешерим әле. Ул вокзалда әллә нинди куркыныч чиргә юлыгуым бар. Алла сакласын. Озын чәчле, уйчан кара күзле үсмер кыз гына сүзгә катнашмый безгә карап тора иде. Эдик аны биленнән кочаклап, минем яңа алып килде. Галя, сиңа кияү алып кайттым, таныш. Берничә минуттан мин үземне күптәнге танышларым арасына эләккән шикелле сизә идем инде. Алай булгач, без дә танышык инде. Эдикнең әнисе миңа кулын сузды. Паспорттагы исемем Талия булса да, мине Татьяна Константиновна дип йөртәләр. Әбиебезнең исеме Фатыйма. Ул исемен русчага әйләндерүне яратмый.
Без аны әби дип кенә йөртәбез. Ярар, калганын өстәл янына утыргач сөйләрбез. Галя, өстәлне беседкага әзерлә, яме? Татьяна апа чия агачлары арасындагы җәйге кухняга кереп югалгач, Галя абыйсының колагына нәрсәдер әйтте дә, тиз-тиз атлап, виноград үргән беседкага кереп китте. Аяк атлаганда Галяның биле сизелер-сизелмәс кенә сыгылып китә. Авыр толымнар салмак кына чайкалып куялар. Менә шушындый толымнарга таккан талир тәңкәләр тавышы бабаларыбыз заманында егетләрнең үзәкләрен үзгәннәрдер инде, дип уйлап алдым. Мин Галя шикелле гүзәллекләре күзгә ташланып торган кызлардан бераз курка идем. Атлаган сайын сокланучыларны очратып тору андый кызларның күбесенең минлеген арттыра, акылларын тирәнәйтергә ирек бирми. Уйлап карасаң, матурлыкның куркыныч ягы да бар бит. Матурлык алдында егетнең зирәге дә мингрәүләнеп киткәндәй була. Әгәр чибәрлекне өләшә торган хәл булса, мин аны бик ышанычлы, матур булуның җаваплылыгын аңлый алырлык кешеләргә генә тапшырыр идем. Табигать матурлык биргәндә бу турыда уйламый. Без юынган арада беседкадагы өстәлгә кухнядан ашамлык ташырга керешкәннәр иде. Анда кыздырылган скумбрия, томалап пешергән зәңгәрсу бадымҗан, помидор, тызлы яшь кыяр куелган. Галя беседка түбәсеннән асылынып торган йөзем тәлгәшләрен кайчы белән кисеп алып тәлинкәгә сала иде. Ашамлыклардан чыккан хуш ис тирә-якка таралды. Менә шушылай тату гаиләдә әниләр кулы белән әзерләнгән татлы ашларны соңгы мәртәбә моннан 2 ел элек җәйге каникул вакытында авылда ашаган идем. Мин тәмле ашау буржуазия калдырган гадәт. Ашау өчен яшәү уят максат дигән фикергә кушылырга мәҗбүрмен. Шуңа карамастан әниләр пешергән майлы кыстыбый, тары тәбикмәге шикелле ләззәтле ризыклардан баш тартырга җитәрлек ихтыяр көче юк миндә. Табын әзерләнеп бетүгә, бер учлам хуш исле яшел үлән тотып, беседкага Эдикның әбисе килеп керде. Гомерендә үләнсез аш ашаганы юганың, диде Эдик минем колакка. Син аның йөзенә кара. 80 яшендә аның битендәге алсулык кыз чагындагы шикелле сакланган. Эдик, сез бу егет белән бергә хезмәт иттегезмени? Диде Фатыйма әби. Әйе, бер эскадрильядә. Диңгезчелеккә дә бергә керергә йөрибез, диде Эдик. Фатыйма әби бер тын уйланып торды да башын селкеп куйды. Нилектән яшьләр гел хәтәр эш эзлиләр икән? Берәр тыныч кына җиргә урнашып, ипләп кенә эшләп йөрсәләр ни булган инде? Әби яныма утырып аркамнан сөйде. Безнең заманда эшнең тынычы юк. Тынычланып яши торган чор түгел, диде Эдик әбисенең колагына иелеп. Татьяна апа сүзне башка темага борырга ашыкты. Эдик мине аңламый. Бәлки син аңларсың. Ир егет һөнәре диңгезчелек белән генә шикләнмәгән бит. Одессада 20гә якын югары уку йорты бар. Шуларның берсенә укырга керергә ярамаганмыни? Эдик тәмам әсәрләнеп беткән, башка эш турында ишетергә дә теләми. Шуны аңлатып кара әле, акыллым. Әни, Габдрахман үзе йөзү эшенә керер өчен башкаладан килгән. Шулай ерактанмыни? Башкаладан килгән кеше икәнсең, диде Татьяна апа. Анда нәрсә эшлидең? Укыйдым. Бу сүзне ишеткәч, Галя җанланып китте. Кайда укыйдыгыз? Университетта. Кайсы университетта? МГУдамы? Әйе, шунда. Юләр икәнсез. Студентлыкны диңгезчелеккә алыштырып буламыны инде. Ул университеттан нинди генә данлыклы кешеләр чыкмаган. Моряклар чит илдән алып кайткан тәти кием киеп, кәпрәеп йөрүдән башка бер ни белмиләр бит. Галка, син үзең кеше тәнкыйтьләүдән башка бер нәрсә белмисең. Синнән бер мәртәбә юньле сүз ишеткәнем булмады әле, диде Эдик. Ишеткәнең булды. Студентлар турында мин гел әйбәт сөйлим. Каршыңда МГУ студенты утыра, шулай булгач юньләп сөйлә. Ул бит хәзер студент түгел инде. Студентлык та бераз калды. Мин читтән торып укуга күчтем, дидем мин. Андый укуны стационар белән чагыштырып булмый шул. Ничек инде читтән торып дәрес үзләштереп булсын? Эшкә урнашу белән укуыгызны ташлаячаксыз. Галя, нигә аңа канагасың? Син кеше белән гел рәтләп сөйләшә белмисең, диде Татьяна апа. Эдикның әбисе тагын сүзгә кушылды. Мин яшь чакта мәдрәсә бетерүчеләр Истанбулга укырга китә торганнар иде.
Минем ике абыем шунда укып гимназия бетерделәр. Без пароход белән ел сайын алар янына кунакка бара идек. Нигә болай диңгез тарта икән дип уйлыйм. Безнең әбиебез диңгезче булган икән, диде Эдик. Кыз чагымда бер төрек капитаны мине бик озак сорап йөрде. Туганнарым да риза иде, үземнең генә чыгасым килмәде, диде Фатыйма әби. Ялгышкансың, әбикәй. Шул ярпаш Исаулга чыкканчы төрек капитанына чыккан булсаң, без хәзер Истанбул мәчетендә яшәгән булыр идек, диде Галя. Тәүбә диң, ахмак кыз. Кем әйтте сиңа мәчеттә яшиләр дип? Мәчет гыйбадәт йорты ул. Син аларны сөйләшү белән мавыктырма әле, диде Татьяна апа. Габдрахман да бер дә ашамый, әллә ашыбызны яратмый инде. Аштан соң җимешләргә җитешеп кенә утыра идек, капкадан бер ир кеше килеп керде. Әтием, диде Эдик минем колакка. Зур җитәкче, завод директоры. Унишенче бүлек. Безнең семьяда әти кайтканчы ашарга утыру гадәте юк иде. Исемдә яртылаш басып куелган самавар мыштым гына пышылдап утыра. Әни бәрәңге савытын сөлгегә төреп, ике мендәр арасына яшереп куя. Без урамга чыгып, түземсезлек белән әтинең бригада йорты янындагы борылмадан килеп чыкканын көтеп торабыз. Әтине күрү белән без атылып кереп әнигә әйтәбез. Әни ашъяулык җәя башлый. Ашырга утырмыйча кайтып җитмәгән семья башлыгын көтеп тору, белмим, кирәкмедер. Бәлки әти кеше кайтканын көтеп тормыйча ашый башларга кирәктер. Әмма йорт башлыгын көтеп тору безгә әти кешене зурларга, ихтирам итәргә кирәклекне аңлата иде. Әтине исә бу кагыйдә аш вакыты җиткәч тизрәк кайтырга, балаларны ялыктырмаска өйрәтә иде. Бәлки, тәрбия һәм милли аң шундый гадәтләрне гадел үтәүдән башланып китә торгандыр. Эдикнең әтисе өстәл янындагылар белән исәнләште дә, кулын юып аш янына утырды. Татьяна апа аңарга чиста тәлинкә һәм чәнечкә куйды. Эдикнең әтисе алдындагы ашамлыкларны чакыштырып карагач, сорады. Танюша, теге яшь виноград суы әчеп җитмәдеме икән? Шәрлек бугай инде, китеримме соң? Эдик әбисенең төсе үзгәреп китте. Ансыз ярамыймыни? Юк, әни, ансыз ярамый. Армиядан кайткан улым белән тагын кайчан бергә утырырга туры килер? Кунак егетенең дә яңа уңыштан берәр стакан җимеш суы татып карыйсы килә торгандыр. Татьяна апа өстәлгә графин белән алсу сыйыклык китереп утыртты. Танечка, мин монда килсәм, бер атна ашамыйча йөрерлек итеп тукланып китәм. Син, Танюша, тәмле итеп аш әзерли, ләззәтле итеп сыйлый беләсең, диде Эдикнең әтисе. Ә син табын әзерләгән кешеләргә яманлык күрсәтә беләсең, диде Эдикнең әбисе. Кинәт авыр тынлык урнашты. Эдикнең әтисе уңайсызлыктан котылу теләге белән стаканнарга шәраб агызырга тотынды. Фатыйма әби шикелле туры сөйләргә батырлыгы җиткән кешеләр хөрмәтенә. Мондый кешеләр һаман азая бара. Стаканын күтәреп эчкәч сорады. Эдуард, син эшкә урнашкансыңдыр бит? Юк, урнаша алмадым әле. Пароходчылыкта кыскарту бара, алмыйлар. Нигә соң башка эшкә кермисең? Кил, мин сине үземнең заводыма урнаштырам. Һөнәрең әйбәт синең. Менә дигән урын табарбыз үзеңә. Йөзү эшенә керәсем килә. Алай булгач, Алексей Сергеевичка әйтим әле. Без аның белән өлкә комитеты пленумында еш очрашабыз, диде Эдикнең әтисе.
Кем ул, Алексей Сергеевич, дидем мин Эдикка. Пароходчылык начальнигы. Бик зур фигура. Син әтинең сүзенә ышана күрмә. Ул гомергә бу турыда әйтмәячәк. Аның принцибы һәр кеше үз теләген үзе тормышка ашырырга, тормышта юлны күкрәге белән ярып салырга тиеш, диде Эдик пышылдап. Ә син, Галя, кайсы институтка керәсең? Диде Эдикнең әтисе. Политехническийга. Бер тапаң эшли торган институтка керәсең икән. Ул сиңа ярдәм итәр әле. Эдикнең әтисе ашка, җылы сүзгә сусаган кеше шикелле ашыга кабаланып ашый иде. Рәхмәт, миңа ярдәм кирәкми. Мин сезнең ярдәмегездән башка да керә алам, диде Галя. Ашап туйгач, Эдикнең әтисе Татьяна апаның кулын үпте. Галяның башыннан сыпырды. Безнең белән капыл гына саубуллашкач, капкадан чыгып китте. Әти кешенең төнгә каршы каядыр китүе миңа сәер тоелды. Аңламыйм, нишләп ул чит кеше шикелле кылана? Ул безнең белән тормый бит. Аның башка семьясы бар. Әйтте бит. Бер тапаң дип. Ул аның яшь хатыны инде. Син әнинең холкын белмисең әле. Ул теге Инҗилдәге бер яңагына сукканда икенчесен куеп тора торган кеше. Ул әтине бик кызгана. Әтинең яңа семьясындагы тормышы таркау, балалары юк. Ул еш кына монда килеп зарлана. Әни аны кызгана. Әби белән Галя яратмыйлар. Әби аны әнинең тормышын җимергән өчен тирги. Кешеләр арасындагы мөнәсәбәтнең иң чытырлысы семья тормышында. Андый катлаулылыкларны читтән күзәтеп кенә төшенеп булмый. Үзең шундый хәлгә төшсәң дә аңлый алмассың. Гаҗәп нәрсә инде семья тормышы. 14-нче бүлек. Эдиклар семьясы бакча эчендә утырган таш йортның кичкенә бер бүлмәсен били. Бүлмә эчендә зур ятак белән кәнәфидән башка җиһаз сыярлык урын юк. Бу хәл мине тыңгысызлый башлады. Икәү генә калгач, Эдикка әйттем. Монда сезнең үзегезгә дә урын бик тар. Өстәвенә тагын мине чакырдың. Күңеле киң кешегә урын җитәрлек. Без синең белән беседкада йокларбыз. Җәй көне кем инде өйдә тончыгып ята? Без беседкада ятак әмәлләдек. Галя безгә урын җәйде. Узган төнне йокламаганлыктан минем күптән ятасым килә иде. Урын җәелеп бетү белән тизрәк чишенә башладым. Эдик беседкага керде. Юләр, су кыйынмыйча йокларга яталармыни? Галька, безнең белән су кыйнырга барасыңмы? Юк, бармыйм. Үкнәсе булма. Су яңа сауган сөт белән бер. Бакчалар аша диңгез ярына чыктык. Ярга сырышып үскән артыш куакларына тотынып, аска вак ташлыкка төштек. Бөтенләй чишен, диде Эдик. Бу аулак җир. Төнге кыйынуның бар рәхәте шунда. Без әкрен генә суга кирип киттек. Диңгез сөзәкләнеп тирәнәя иде. Җылы диңгез суы тәнне кочагына алды. Рәхәтлек тәннең һәр күзәнәгенә саркып керә, иркәли, ләззәтләндерә. Дөньяда нинди генә рәхәтлекләр юк. Су билгә җиткәч, мин сузылып ятып йөзеп киттем. Диңгез тәнне назландырып сыйпый. Әйтерсең, кире сабый балага әйләнеп, ана куенындагы рәхәтлеккә килеп кердем. Күңелне мул, тән сизәрлек бәхет чорнап алды. Эдик авызына кергән суны пышкырып түкте. Әйдә, тирәнгәрәк керәбез. Мин аңа таба борылып карадым. Дустым ай нурларыннан тукылган ялтыравыклы көмеш сукмак уртасыннан колачлап йөзеп бара иде. Мин аңа таба йөзеп киттем. Арыгач, чалкан ятып, озаклап ял иттек. Күңелдә сизелер-сизелмәс кенә курку тойгысы пысып ята иде. Тирәнлектән куркыныч су җәнлеге күтәрелер дә, салкын, лайлалы тәне белән синең арканга ышкылып китәр кебек тоела. Шилләү, нервларны кытыклап, күңелдә ниндидер сизгерлек уята. Шушы тойгы тәннең ләззәтләнүен тагын да көчәйтә иде. Янәшә йөзеп яр буена әйләнеп кайттык. Хәзер тәнне кырытып сөртик тә кайтып ятыйк, диде Эдик. Күрерсең, башың мендәргә тигәнче үк иреп китәрсең. Эдик иелеп,
bir тын ташлык өстендә кармаланып йөрде дә тыңгысызланып сорады. Абдрахман, без монда шишенгән идекме? Шушында. Мин киемнәремне әнә теге таш янында калдырдым. Ташы бар, киемнәребез юк. Шайтан алгыры, әллә шәлдереп киткәннәр инде. Кыйнудан алган рәхәтлек кинәт юкка чыкты. Ачу килү күңел тынычлыгын агулап ташлады. Башка җирдән эзлисеңме әллә? Таш яныннан кара. Шунда шишенгән идек бит. Мин судан чыгып, киемнәр калган җирне эзләп таптым. Менә без шишенгән җир, киемнәр юк. Гад, кемгә кирәк булды икән безнең чүпрәкләр? Эдик сүгенеп алды. Әллә син мине куркытыр өчен яшердеңме? Дидем мин Эдикка. Шаярма, соңгы чалбарымны югалту минем өчен бер дә көлке түгел. Иртәгә кадрлар бүлегенә шәрә барып булмас, табарга кирәк. Ахмак син, Габдрахман, шулай шаяралар димени. Киемнәр калган җирне берничә кат урап чыктым. Таш өсте буш иде. Тирә-якта да бер нәрсә күренми. Тагын бер тын эзләнеп йөрдек. Үләнлекләрне, куак эшләрен актарып бетердек, киемнәребездән җилләр искән иде. Кайгырма, Габдрахман, минем 2 алмаш чалбарым бар. Күлмәк дигән нәрсә миндә 3-4. Ничек шәрә килеш өйгә кайтасың ди? Сволочлар, тапканнар урлар нәрсә? Синең чалбарың миңа ярамас әле. Мин бит 52-нче размерның 5-лесен киям. Бакчалар аша кайтырбыз. Кеше очраса, куаклык капсарбыз. Киеме кызганыч түгел. Шушы хәлдә калуга ачуым килә. Куаклык беткәч, кеше очраса, кыймылдамыйча басып тор. Мәрмәр таштан ясалган һәйкәл дип уйласыннар. Әйдә киттек. Без кача-пыса яр өстенә күтәрелдек. Караклар шикелле ялт-йолт каранып, кыйма ярыгыннан бакча эченә кердек. Кинәт кыйма буенда пырхылдап көлгән тавыш ишетелде. Эдик, син бит тәрбияле егет. Әдәм көлдереп шәрә йөрмә, киенеп чык яме. Мин сине көтәм. Без кыйма буендагы үләнлеккә пыскан идек, атылып чыктык. Кыймага сырышып кычыткан үсә иде. Әрнүгә чыдый алмыйча, сукмак буенда угаланып утырганда Эдик пышылдап әйтте. Минем белән бер класста укыган күрше кызы, шаяртып яшергән икән, идиотка. Ул муенын сузып кычкырды. Лариса, синме бу? Уятсыз, шаталак, тапкансың шаярыр нәрсә. Эдик урыныннан торып, тавыш килгән якка бара башлады. Ой, Эдик, яныма килә күрмә. Мин бер дә булай хәтерең калыр дип уйламаган идем. Исеңдәме? 8-нче класста укыганда минем күлмәгемә тере бака бәйләп киткән идең. Ул чакта мин караңгы төшкәнче диңгез буенда ялап утырган идем. Синең белән сөйләшеп торган минем вакытым юк. Киттем, хәерле төн. Ларка, җен кызы, киемнәр кайда? Диңгезгә батырып тончыктырганчы китер киемнәрне. Достым чынлап ялвара башлаган иде инде. Мин синең суга батыруыңнан курыкмыйм. Син сүзеңне тотмый торган егет. Кичә кич миңа нинди вәгъдә биргән идең, Ишетәсеңме? Вакытында килә алмавымның сәбәбе бар. Бергә хезмәт иткән дустымны каршыладым. Син бит аның киемендә яшергәнсең. Эдуард, бүген нинди көн икәнлеген оныттыңмыни? Диде егет кеше тавышы. Диңгез буенда гыш килеп шаулашкан, көлгән тавышлар ишетелеп китте. Тизрәк киен, рыцарь. Штаннарыгыз кыймага элгән. Белеп тор. Антын оныткан кешенең муенына таш бәйләп диңгезгә салабыз. Билләхи хәтеремнән чыккан. Бүген классташларның җыела торган көне ләбаса. Без ел сайын җыелып, 10-нчы классны бетергәндә биргән антыбызның үтәлүен тикшерәбез. Әйдә бергәләп барабызмы? Юк, минем йокым килә, дидем мин. Кычыткан чаккан җирләрем әле һаман әрни иде. Эдик тиз генә киемнәрне алып килде дә, киенеп, классташларына иярде. Аны гыш килеп каршы алдылар. Антын бызган өчен аңа нинди җәза бирәбез, диде теге башлап дәшкән кыз тавышы. Эдик нәрсәдер әйтте, классташлары кычкырып көлделәр. Аларның тавышлары әкренләп ерагая башлады. Мин Эдикларның ишек алдына кайтып, беседкага кердем. Йомшак юрган астына кирип яту белән бөтенләй иреп киткәндәй булдым. Уйларым, тойгыларым сүнеп юкка чыктылар.
15-нче бүлек. Кояш офыктан күтәрелгән. Җир йөзе нурга баткан. Ял итүчеләр диңгез буена төшеп киткәннәр. Фонтанның 16-нчы станциясе белән вокзал арасында йөрүче трамвай дөбердәп урамнан узып китте. Таң атканда мин бер мәртәбә уянган идем инде. Хуҗа йоклаганда торып йөрүне яхшысынмыйча ята бирдем. Эдик төш җиткәндә генә күзен ачты. Ул яктыра башлагач кына кайтып яткан булган. Габдрахман, сизәсеңме? Картаябыз, малай. Эдик торып утырды. Классташларымнан кияүгә чыкмаган 5 кыз, 3 өйләнмәгән егет калган. Лёва Засурскийның 2 баласы бар. Ира Левчукның ире подполковник. 22 Гаврикның 5-се вузда укый, 3-се югары белемле. Калганнарының һөнәрләре эшли торган урыннары бар. 22 кешедән бер мин, американский безработный. Курыкма, Эдик, 21 кеше бер эшсезне генә туйдыра алырбыз диләр. Теге безнең киемнәрне яшергән кыз кайда эшли? Пароходта буфетчы булып. Ул әйтә, Эдик, өйлән миңа ди. Рейстан кайтканда мине каршы алырга килерсең. Моряк хатыннары шулай яшиләр. Нигә сиңа да шулай морячка ире булып яшәмәскә, ди. Кайгырма, дидем мин Эдикне юатып. Елдан-ел экономикабыз үсә, экономика ныгыган сайын чит илләр белән мөнәсәбәт ныгаячак, сәүдә көчәячәк. Газеталарга бу турыда еш яза башладылар. Сәүдә итү көчәйгәндә диңгез флотын үстерми булмаячак. Аңладыңмы? Мин политэкономика фәнен өйрәнгән кеше. Алай булгач ашыгырга кирәк, диде Эдик. Әйдә капкалык та кадрлар бүлегенә барып, әйбәтрәк пароходны сайлап алыйк әле. Кадрлар бүлеге начальнигының кабинет ишегенә эре хәреф белән белдерү илгәннәр. Эшкә урнашу мәсьәләсе белән килгән кешеләр кабул ителми. Коридордагы кешеләрнең сөйләшкәннәрен тыңлап йөргәннән соң, бульварга чыгып, кадрлар бүлеге каршысындагы эскәмиягә барып утырдык. Утыручылар арасында шул ук әйбәт пароходка урнашып, әйбәт рейска китү турында хыялый гәпләшү бара иде. Яннарына килеп утыргач, безнең кырыйдагы бакенбардлы егет сораштыра башлады. Эшләр ничек, мариманнар? Әйбәт, зарланырлык түгел, диде Эдик. Судны көтәсезме? Әйе, көтәбез. Шушы урыннан кузгалмыйча 70 ел утырсак, бик әйбәт пароходка билгеләргә вәгъдә бирделәр, дидем мин. Вот дает, син кореш травила икәнсең. Ничек дидең әле, 70 ел дидеңме? Диңгезче башта рәхәтләнеп көлде, аннары гына өстәде. Мине дә көлкегә калдырдылар. Ленинградта төзелгән яңа танкерга утырырга тиеш идем. Медкомиссияны үтә алмадым. Карап торырга егет таза күренә иде. Нинди авыру таптыларсың, диде Эдик. Әнә тегенди. Диңгезче бармагы белән һавада ниндидер катлаулы сызым сызып күрсәтте. На винт намотал, так что егетләр, сакланыгыз андай авырудан. Нәрсәдән сакланырга кирәклеген ул безгә аңлатып өлгерә алмады. Кадрлар бүлеге ишегеннән чыгып килүче дустын күрү белән урыныннан торып шуның каршына китте. Бу брас теген дирек түгел микән? Анысы да бардыр инде, диде Эдик. Безнең өчен башкасы бик әһәмиятле. Ишеттеңме? Яңа танкер алырга баралар ди. Төзиләр булып чыга яңа пароходларны. Алар төзелеп торганда безгә дә урын табылырга тиеш. Көтәргә кирәк. Озакламый безгә дигән көмеш карап, әнә теге причалга килеп тукталачак. Эдик бармагы белән пассажирлар пароходлары туктый торган пирска таба төртеп күрсәтте.
16 бүлек. Белмим, хәзер ничектер, ул елларда Диңгез буе бульварындагы Пушкин һәйкәле янына майның 18-ләрендә имтихан билетларының серен белергә теләүче 10 класс укучылар җыела иде. Төн уртасына кадәр һәйкәл тирәсенә чокыр җиргә аккан яңгыр суы шикелле имтихан белән кызыксынучы укучылар агылып тора. Мәсьәлә чишүдә дан казанган нечкә муенлы даһи яһүд егетләре катлаулы, конспиратив юл белән табылган һәм иртәгәгә сынауда булачак мәсьәләләрне чишеп тикшереп утыралар. Мәсьәләләр 10-дән артык, ә сынау билетында бары тик бер мәсьәлә булырга тиеш. Аларның кайсысы билетка керәчәге турында кайнар бәхәс бара. Һәр хәлдә имтихан билетына бу мәсьәләләрнең берсе дә кермәячәк. Шуңа карамастан ел сайын сынау башланыр алдыннан 10 класс укучылары Пушкин һәйкәле янына җыелып киңәшмә уздыралар. Таң атканда имтиханга әзерләнүчеләр арып-алҗып өйләренә таралалар. Имтихан вакытында билгеле аларга башка мәсьәлә чишәргә туры киләчәк. Шуңа карамастан, җаваплы сыналу алдыннан җыелып киңәшү укучыларга рухи көч бирә, сынауның җитдилеген аңларга ярдәм итә. Бираздан бу шәһәрнең мавыгучылары җыела торган урыннар ачыла башлады. Кит тоту промыслы идарәсе каршына диңгездә йөзүдәге яңалыкларны белергә теләүчеләр җыела. Собор майданында һәр кич футбол яратучылар җыены була. Тынычлык проспектына квартира алыштырырга теләүчеләр киләләр. Ял көнне Дзержинский клубының бакчасында филателистлар, нумизматлар коллекция алышу бәйрәме үткәрәләр. Одессада гыш килеп, уйнап көлеп, мавыгып яшиләр. Хобби кешеләрне якынайта. Мавыгучылар беренче күрүдә үк үзара күптәнге танышлар шикелле серләрен яшермичә рәхәтләнеп сөйләшә алалар. Без Эдик белән Пушкин һәйкәле янына җыелган абитуриентлар арасында утыра идек. Укучыларның дулкынланып сөйләшүләрен тыңлап тору күңелдә яман сулык уята. Без дә әле күптән түгел генә яңа алган сыек аттестат белән киләчәкне штурмларга әзерләнеп йөрүчеләр идек. Сынау еллары артта калды, ә сыналу һаман дәвам итә. Аяк атлаган сайын сынаучыларга сәләтлегеңне күрсәтеп, имтихан тотарга кирәк. Аяк атлаган сайын синең ирлегеңнең ныклыгын тикшерерлек киртә куелган. Шул киртәләрне атлап үтәр өчен гайрәтле, чыдам булу таләп ителә. Әйе, сыналабыз. Ә имтиханны кем ала? Язмыш үземе? Ниһаять Галяны көтеп алдык. Ул килеп җитү белән безне ашыктырып, иптәш кызы яшәгән урамга алып китте. Авыр имән ишекне ачып, вестибюльгә кердек тә, киң мәрмәр баскычтан өскә таба күтәрелә башладык. Баскычның як-ягында канатлы фәрештәләр, кулларына электр шәме тотып, безгә карап торалар иде. Нинди патша сараенда яшиләр булар, ә? Эдик түшәмгә ясаган аллегорик рәсемнәргә күрсәтте. Йортның классик усулда салынган мәрмәр баскычлары миңа да тәэсир итте. Иптәшең граф кызы түгелдер бит? Юк, ул инспектор кызы. Одессаның үзәгендә мондый йортлар шактый. Без икенче катка күтәрелеп, бизәкле имән ишек каршысына килеп туктадык. Ишек яңагына 6 дәнә кыңгырау төймәсе беркетелгән. Һәр төймә астына квартирада торучының фамилиясе язылган. Буларның туалетларында да 6 лампочкамы икән? Анда керер алдыннан һәр хуҗа бүлмәсеннән үз лампочкасын яндырып чыга торгандыр, диде Эдик. Автоматика. Галя 4 мәртәбә дигән төймәгә басты. Элек кешеләрнең хосусый лампочкага көчләре җитмәгән. Хәзер Аллага шөкер җитә. Безнең класстагы бер малай ташландык детальләрдән җыеп автомашина ясады. Түгәрәк битле җинак кына матур кыз безгә ишек ачты. Нигә алдан кисәтеп куймадың? Син бик кунаклар алып киләсеңне әйтмәдең? Кунаклар булса әйтә идем, булар синең әтиең белән танышырга килгән кешеләр генә бит. Галя безне алга уздырып җибәрде. Бүлек.
Ишек ачушыга ярып, зур иркен бүлмәгә кердек. Бүлмә артык биек булганлыктан, андагы җиһазлар ничектер бик бәләкәй булып күренәләр иде. «Әтиең өйдә юкмыни?» – диде әле. «Кухняда варенье кайната». Безнең артык текәлеп каравыбыз кызны уңайсызландырды булса кирәк. Ул урындыкларны рәтләп куйган булып, читкә борылды. «Нина, бу егетләрнең эшкә урнашасылары килә», – диде әле. «Хәзер әтине чакырам». Нина ишеккә таба юнәлде. «Чакырмагыз», – диде Эдик. «Сезне күргәч, әтиегез белән сөйләшәсе килүем сүрелде. Ул кергәнче сезнең белән туйганчы сөйләшеп каласы килә». Нина бертен уңайсызланып торды да, Эдик башлаган шаяру тонын дәвам иттерде. «Минем дә сезнең белән сөйләшәсем килә. Моңа кадәр шигырьләрегезне генә укыганым бар иде. Минем шагыйрь кеше белән беренче мәртәбә очрашуым әле». «Әллә Эдик сезгә багышлап шигырь яздымы?» – дидем мин. «Юк, кая ул. Эдуард Сергеевичның шигырьләре фәрештәләр, очучыларны әсәрләндерүче хур кызлары турында гына». «Нина, тишек авыз. Мин бит сиңа аларны яшереп кенә күрсәткән идем», – диде Галя үпкәләп. Шигырьләре турында сөйләшү Эдикны бераз уялтты булса кирәк. Ул шаярып сөйләшү сәләтен югалтты. «Хәзер инде Эдик гел шушы очрашу турында гына язачак», – дидем мин. «Шушы юл белән сез дә әдәбият тарихына кереп калырсыз бәлки». «Нина, Габдрахманның Одессага нигә килгәнлеген беләсезме?» – диде Эдик, бераз күнегә төшкәч. «Юк, белмим шул. Вокзалда йөргәндә бер кызга күзе төшкән дә, аерыла алмыйча шуның артыннан ияреп килгән». «Дөрес эшләгән. Егет кеше нәкъ шундый булырга тиеш». Нина радиола кабызып уйнатырга пластинка куйды. «Сезне күргәч, ул кыз турында оныттым инде», – дидем мин. «Эдик шикелле шагыйрь булмасам да, тәмле итеп бәрәңге пешерә беләм. Тормышта бәрәңге пешерә белү шигырь язудан кирәклерәк бит, әйеме?» «Минем егетем шигырь дә яза, бәрәңге дә пешерә белергә тиеш», – диде Галя. Зур җистас күтәреп, бүлмәгә Нинаның әтисе килеп керде. Яңа гына кайнаудан туктаган кара җимеш вареньесы парланып тора иде. «Тырышсам, бәрәңге пешерә алыр идем. Варенье кайнату һич кулымнан килмәячәк», – диде Эдик. «Әти, мин сиңа әйткән идем бит. Эшкә керергә теләүче егетләр менә шушылар инде. Син аларга ярдәм итә алмассыңмы икән?» «Мин аларны үзем кайнаткан варенье белән чәй эчерә алам. Аннан соң риза булсалар, аларның берсенә сине кияүгә бирә алам», – диде Нинаның әтисе. Беренче күрүдә үк бу кеше миңа ошады. «Кызыгызга өйләнгәч, – дидем мин, – сез мине эшкә урнаштырмый калмассыздыр ич. Нина, башына бәлә алырга теләүче табылып торганда тизрәк туй ясыйк. Мондый кешенең башкача очрамавы мөмкин». Хуҗа шкафтан шешә чыгарып өстәлгә утыртты. «Син ашыкма әле, Габдрахман. Нинаның үзеннән сорарга кирәк. Ул кайсыбызны сайлар бит», – диде Эдик сүзгә кушылып. «Ашаганыгызны күргәч әйтермен. Элекке заманда кешенең булдыклылыгын ашауына карап чамалаганнар», – диде Нина. Шушылай җиңел итеп шаярып сөйләшү арабызда уртаклык барлыгын, безнең бер-беребезгә ошаганлыгыбызны күрсәтә иде. Гәпләшкән арада өстәлгә ашамлыклар да килеп утырды. Берничә минуттан без нинди йомыш белән килгәнлегебезне онытып, хуҗа сөйләгән мәзәкләрне тыңлый идек. Сөйләшә торгач, сүз диңгезчеләр тормышына, аннан соң диңгездә йөзү маҗараларына, пароходчылык тарихына кереп китте. Он 18-нче бүлек. Нинаның әтисе Борис Григорьевич революцияга кадәр Одессада Рапид һәм Добр флот исемле пароходчылык компаниялары булуы, патша карары буенча пароходчылыкның кораблары 99 дәнәгә җиткәч, 100-нче итеп мәҗбүри рәвештә хөкүмәткә хәрби крейсер төзеп бирергә тиеш булганлыклары турында сөйләде.
Шунлыктан да флотның суднолары бер вакытта да 98-дән артмаган. Аның каравы компания һәр вакыт зур тоннажлы пароходлар биләгән. Революцияга кадәр Одессада хосусый рәвештә пароход биләүчеләр дә булган. Борис Григорьевич шуларның берсе, Шая Кропотницкий турында сөйли башлады. Шаяның 3 зур 2 кечкенә пароходы булган. Берсенә хатыны хөрмәтенә Сара, икенчесенә кызы хөрмәтенә Роза исеме кушылган булган. Өченчесенә үзенең патриотлыгын күрсәтү өчен Николай патша исеме куштырмакчы булган икән дә, тик ул чакта патша исемен хәрби корабларның иң зурларына, иң яңаларына гына бирергә рөхсәт ителә торган булган. Шуңа күрә Шая 3нче пароходына Рус патриоты исеме биргән. Кропотницкий үзе диңгезче булмаган. Шушы хәлдән файдаланып, өлкән механик Сара пароходын ремонтларга дип хуҗадан бүрәнә алдырткан да үзенә дача салган. Икенче механик өлкән механикның хыянәте турында хуҗага әләкләгән. Кропотницкий аңа әйткән: "Ул минем бүрәнәләремнән йорт салдырткан икән, инде тора бирсен. Аны эшеннән чыгарып, өлкән механик итеп сине куйсам, син дә шул юл белән йорт салдыртачаксың" дигән. Кропотницкий чыннан да хәйләкәр кеше булган. Бер кечкенә пароходын ул Одессадан Измаилга пассажирлар йөртүдә эшләткән. Икенче бер сәүдәгәр Одесса-Измаил линиясына үз пароходын куйган. Ике сәүдәгәр арасында конкуренция башлангач, Кропотницкий билетка бәяне киметкән. Теге сәүдәгәр дә билет хакын киметкән. Кропотницкий пассажирларның күңелен ачу өчен скрипка чыяллаган. Теге сәүдәгәр пароходына гармончы утырткан. Кропотницкий пассажирларны бушлай чәй белән сыйлый башлаган. Икенче сәүдәгәр исә утыручыларга чәй белән кечкенә күмәч бирергә тотынган. Ниһаять Кропотницкий чәй урынына сыра бирергә боерган. Сыра өләшергә хәле җитмәгәч, икенче сәүдәгәр пароходын туктатырга мәҗбүр булган. Менә сиңа конкуренция. Гел политэкономия дөрестлегендәгечә, дидем мин. Төн урталары җиткәч кенә кайтырга җыена башладык. Әти, син бу егетләргә эшкә урнашу мөмкинлеге турында әйтмәдең бит әле, диде Нина. Бүгенге көндә пароходчылыкка эшкә урнашу мөмкин түгел. Озакламый Франциядән, Польшадан пароходлар алырга тиешбез. Бәлки шул чакта диңгезчеләр кирәк була башлар. Әлегә резервны кая урнаштырып бетерергә белгән юк. Борис Григорьевич әйтте дип кешегә сөйләп йөрмәгез. Мин сезгә бер акыллы киңәш бирә алам. Мореходкада читтән торып укучыларны эшкә урнаштырырга дигән күрсәтмә бар. Әгәр укырга керә алсагыз, сезне урнаштырып булыр иде. Башкача эш пешмәячәк. Хуҗалар белән саубуллашып урамга чыктык. Менә ишеттеңме? Армиядан кайту белән документларыңны тапшырган булсаң, хәзер институтта булыр идең инде, диде Галя абысына. Мин бит кая керергә белмичә җиңел конкурс эзләп йөрмим. 5 ел көтәргә туры килсә дә, диңгез эшенә генә урнашам, диде Эдик. Карале, Эдик, бу кеше күрсәткән юлны тикшереп карыйк әле. Минемчә, ул бик әйбәт киңәш бирде, дидем мин. Чамалап карарга була. Мин артык ышанып бетмим, диде Эдик. Он 9-нчы бүлек. Икенче көнне сәгать иртәнге 8-дә без диңгезчеләр әзерли торган училищеның ишеге ачылганын көтеп утыра идек инде. Абдрахман, синең диңгезчеләр турындагы инглиз анекдотын ишеткәнең бармы? Диде Эдик.
Юк, ничегрәк ул? Яр буенда җир сөрүче крестьян карап көтеп утыручы диңгезчедән сорый. Ничек шундый хәтерле эш сиңа ошый ди? Ул эш миңа бер дә хәтерле күренми, ди диңгезче. Алар сөйләшәләр. Синең әтиең кайда үлде? Диңгездә. Бабаң? Диңгездә. Бабаңның бабасы? Ул да диңгездә. Крестьян әйтә, мин синең урыныңда булсам, гомергә карапка утырмас идем, ди. Диңгезче сорый, ә синең әтиең кайда үлде? Үз түшәгендә. Бабаң? Үз түшәгендә. Бабаңның бабасы? Ул да үз түшәгендә. Синең урында булсам, мин бер кайчанда шул хәтәр түшәккә ятмас идем, ди диңгезче. Бираздан училищега курсантлар җыела башлады. Строй баскыч каршысына килеп туктады. Егетләр берәмләп баскычтан күтәрелделәр. Курсантларга ияреп, без дә эшкә кердек. Вестибульдә поста торучы моряк янына штурвал һәм магнит компасы утыртылган иде. Стенага карап йөртүдә кулланыла торган әсбаплар эленгән. Коридор буйлап бераз баргач, приемная комиссия дигән белдерү эленгән ишекне ачып кердек. Стәл янында кызгылт чәчле секретарь утыра иде. Кызның иреннәре бака кабырчыгы өчен хәтерләтүче перламутр төсенә буялган. Абдрахман, карале, кирфекләре зәңгәр түгелме соң? Диде Эдик пышылдап. Кыз безгә күтәрелеп карамыйча гына тырнакларын чистартуын дәвам итте. Эдик тамак кырып алды. Без документ тапшырырга килгән идек. Секретарь кыз безгә күз сирпеп алды да түшәмгә карап әйтте. Стационарга документларны җыеп бетердек. Заочныйга пароходчылык биргән справка белән генә алабыз. Мондый җавап мине әллә ни аптыратмады. Соңгы елларда читтән торып укырга үз һөнәрең буенча гына ала башлаганнар иде. Киттекме? Дидем мин, ишеккә таба борылып. Эдикның тиз генә чыгып китәргә исәбе юк иде. Ул өстәл каршысындагы урындыкка барып утырды да, сокланган кыяфәттә кызның косметикасын тикшерергә кереште. Без бит чибәр туташ, армиядан кайткан кешеләр. Демобилизация безне һөнәрсезгә әйләндерде. Безнең нинди уку йортына керергә дә хокуклы икәнебезне белмисезмени? Кыз сөйләшүнең тәмамланганын белгертеп, юка игәү белән тырнакларын матурларга кереште. Эдик кабат сорады. Ул указ красавица бу училищега кагылмыймыни? Мин сезгә русча әйттем. Читтән торып укырга пароходчылыкта эшләүче диңгезчеләрне генә алабыз. Секретарь өстәл тартмасыннан конфет алып авызына капты. Әйдә начальникның үзенә керәбез. Бу курчак белән сөйләшүдән нәтиҗә чыкмас, дидем мин. Без училище начальнигының кабинетын эзләп таптык. Начальникның секретаре, урта яшьләрдәге хатын, безгә әйбәтләп аңлатты. Бүген аның белән очрашалырсыз микән? Югары училищеда экзамен бара, ул шунда. Сәгать 5-ләр тирәсендә кайтырмын дип кисәткән иде. Шул вакытка килеп карасагыз, бәлки кабул итәр. Егерменче бүлек. Сәгать 5-тә без начальник кабинеты каршысында көтеп утыра идек инде. 6 тулып килгәндә, беренче ранг капитаны кара дерматин белән тышланган ишекне ачып кабинетына узды. Аңа ияреп эшкә кердек. Нинди йомыш белән? Диде начальник. Укырга керү мәсьәләсе, дидем мин. Документларыгызны кабул итү комиссиясына тапшырыгыз, карарбыз. Алмыйлар. Пароходчылыкта эшләүчеләрне генә алабыз диләр. Эдик документларын начальник алдына илтеп салды. Начальник кагазларны актарып чыкты да, гаризаның сул як почмагына кыйгачлап нәрсәдер язды. Комиссияга тапшырыгыз. Мин дә кагазларымны начальник алдына илтеп салдым. Ул гаризага тукталып тормыйча, аттестат нөсхәсен карарга кереште. Алтын медальгә бетердегезмени? Әйе. Бу бит күчермә генә, төп нөсхәсе кайда? Шушы көннәрдә килеп җитәргә тиеш, дидем мин ялганлап. Анкетаны караганнан соң начальникның кашы җимерелде. Демобилизациядан соң 3 ел узган.
Университеттан ни өчен чыгардылар? Үзем теләп киттем. Начальник минем сүземә ышанып бетмәде булса кирәк. Ул кисеп әйтте. Сезне ала алмыйбыз. Эдик өстәлгә якынлашты. Иптәш беренче ранг капитаны. Габдрахманның әтисе Ватан сугышында һәлак булган. Ул әтиемнең эшен дәвам иттерәчәкмен дип ант иткән кеше. Зинһар, алыгыз. Әтиең нинди карапта иде? Начальник ягымлы итеп карап куйды. Минем әтием диңгезче түгел иде. Ул авылда сугыш башланган елны колхоз эшендә вафат булды. Әтиемнең эшен дәвам иттерүне начальник үзенчә аңлады. Бик дөрес эшлисең, иптәш Рахманкулов, бик дөрес эшлисең. Диңгезчелек һөнәренең буыннан-буынга килүе бик әйбәт. Мин ике улымны да матрослыкка урнаштырдым. Диңгезнең тозлы җилен палубадан торып иснәсеннәр, чыныгсыннар, авырлыкны җиңәргә өйрәнсеннәр. Әгәр шушы сынауга чыдый алсалар, мин аларны училищега бирәм. Минем әтием дә, бабам да диңгезче булганнар. Дөрес эшлисең, иптәш Рахманкулов. Минем әтием диңгезче түгел иде, дип әйтергә авызымны ачкан идем, Эдик терсәге белән кабыргама төртте. Мин дә шул ук фикердә, иптәш беренче ранг капитаны. Әтиеңнең һөнәрен бала чакта ук үзләштереп бетерәсең бит. Мин дә малаемны диңгезче итәчәкмен. Малайыгызга ничә яшь? Әле 1 яшьтә юк. Мин әле буйдак, диде Эдик уңайсызланып. Начальник минем гаризамның почмагына нәрсәдер язды. Не подкачай. Отличныга бетерә алсагыз, иң яхшы пароходка урнаштырырбыз. Училищеның традициясе шундый. Начальник безнең кулларыбызны кысып, укуыбызда уңышлык теләде. Кайчан булай шомарып өлгердең син, Эдик, дидем мин урамга чыккач. Авиациядә чакта андый түгел идең. Кара, нинди итеп буядың. Барыбер җаным тыныч түгел. Әтиемнең исеменә тап төшердем кебек. Әллә кереп, әйтим микән, әтием диңгезче түгел иде дип. Кыланма. Башта минем үземнең дә аны төзәтәсем килгән иде. Чамалап карагач, үз фикерендә калдырга исәпләдем. Мәсьәләнең асылы синең әтиеңнең сугышта һәлак булуында. Диңгездәме, җирдәме, моның аермасы юк. Морякларны әйтәм. Традицияга нинди ихтирам белән карыйлар. Авиациядә булай ук түгел иде бит. Эшли башлагач, без дә шулай булырбыз микән? Әлегә мин үземнең авиаторлыгымнан арына алмыйм. Авиатор түгеллегемә күнегеп булмый. Мин дә еш кына газапланам. Медалең барын миңа әйтмәгән идең бит. Урта мәктәпне медаль белән бетергәнсең икән. Аның әллә ни аермасы юк инде. Минем өчен аның аермасы зур. Мин бергә әзерләнеп, сынауны бергә тапшырырбыз дип өметләнгән идем. Дөресен әйткәндә, минем урта белем күптән ышып чыгып китте инде. Эдик маңгаена төртеп күрсәтте. Котелок буш. Кабатлый башлагач хәтерләрсең әле. Минем хәл синекеннән катлаулырак. Аттестатның төп нөсхәсен кулга бирмәячәкләр. Мин аны бер мәртәбә алырга тырышып караган идем инде. Вакытлыча сора. Безгә укуыбыз турында справка алу кыйммәт. Эшкә урнашкач, аттестатыңны кире җибәрерсең. Икенче курста укыганда университет каршында Шәрык институты ачтылар. Без Баграт белән гарәп теле өйрәнмәкче булдык. Аттестатның төп нөсхәсен алып булмаганлыктан гына теләгебезне эшкә ашыра алмый калдык. Баграт китмәгән булса, аттестатны алу юлын табар иде. Ул хәзер каникулда булырга тиеш. Бүген үк сөйләшеп калмасаң, Өметгали дә тиздән өенә кайтып китәчәк. Телефоннан шалтыратып сөйләшергә минем акчам юк иде. Эдикның да кесәсе буш. Бу турыда сүз кузгатсаң, ул әнисеннән акча сораячак. Без булай да 2 аттай егет Эдикның әнисе җилкәсендә. Исәпли торгач, телефонга түләр акча табу юлын таптым. Хәзер хәйлә табып, Эдиктан аерылырга кирәк иде. Бүген үк сынауга әзерләнә башларга кирәк. Мин Мәскәү белән сөйләшкән арада син кирәкле китапларны җыеп куй, дидем мин аңа. Галканың китаплары бар. Мин синең сөйләшкәнеңне көтеп торалам. Эдик минем бер үзем калырга теләгәнемне аңламый иде. Ялварып сорадым. Сынау башланырга 1 атна вакыт калды. Син хәзер үк кабатлый башларга тиешсең. Башкача без өлгерә алмаячакбыз. Эдик теләр-теләмәс кенә трамвай тукталышына юнәлде. Мин Дерибас урамыннан Собор мәйданына кадәр күтәрелдем дә, икенче трамвайга утырып, Одесса товарная станциясына киттем.
21 бүлек. Мәскәүнең товар станциясенә илнең егәрле пычмакларыннан туктаусыз эшелоннар килеп тора. Йөк бушатырга кеше җитмәгән чакта монда студентларны чакыралар иде. Студентлар эшләгән җир әллә кайдан күзгә ташлана. Кайнап торган яшькеш җыр сүзгә, җырга, кызу бәхәскә ияреп чыга. Нилектәндер монда университет бинасында чакта хәтергә килмәгән әллә нинди катлаулы мәсьәләләр, кызыклы фикерләр туып тора иде. Физиклар һәм лириклар арасындагы бәхәс газета, журнал битләренә чыкканчы вагон бушаткан җирләрдә озак барды. Төгәл фән студентлары белән гуманитарийлар очрашып, бер фәнне яклап, икенчене тәнкыйтьли башлау белән фикер йөртү әллә нинди катлаулы проблемаларга бәреп керә иде. Сокланырлык матур дәлилләр табыла. Сорау бирә торгач, искереп беткән аксиомалар челпәрәмә килә. Эш кызган сайын фикер басымы йөрәкне ярсытыбрак типтерә. Мәскәү товар станциясендәге бу очрашулар эрудиция үсүгә, мөстәкыйль фикер йөртергә өйрәнүгә ярдәм итә иде. Ул чорда вагон бушатуга без еш йөрдек. Хәзер әллә йөкне кран белән бушатканга, әллә студентлар өчен төзү отрядлары файдалырак булганга, Мәскәү станцияләрендә студент халкы бик сирәк күзгә чалына башлады. Одесса станциясендә атмосфера икенчерәк күренде. Йөкчеләр ашыкмыйча гына складка кер юу машиналары ташыйлар. Өч кеше складтан йөк автомобиленә артиллерия подполковнигының Германиядән кайткан багажын төяп азаплана. Мин машина янына барып туктадым. Ярдәм кирәкмиме сезгә? Озын куллы, кәкре аяклы йөк ташучы шикләнеп маңгай астыннан гына карап алды да, кул селтәп каршыма килә башлады. Матай, матай, иштәсеңме, парень, кымачаулап йөрмә. Монда теләсә кемгә уралып йөрергә рөхсәт ителми. Бәхәсләшеп торуның файдасы булмаячак. Йөк тияүчеләрнең чит кеше белән бүлешәселәре килми иде. Мин вагон бушатучылар янына юнәлдем. Бригадирга охшаш бер кешенең складтан чыкканын көтеп торып сорадым. Абый, мин эш эзләп килгән идем. Сезнең бригадага кеше кирәк түгелме? Эш кайда да җитәрлек. Син конторага кирип, отдел кадр белән сөйләшеп кара. Мин конторага юнәлдем. Кадрлар начальниге минем үтенечне тыңлагач, тикшеренергә тотынды. Паспортың бармы? Бар. Күрсәт. Мин паспортны кесәмнән чыгарып, начальникка суздым. Ул паспорттагы рәсемне минем белән чагыштырып карады. Паспортка язылган сүзләрне җентекләп тикшереп чыкты. Пропискаң кая? Без пропискасыз эшкә алмыйбыз. Пропискасы булмаган кеше милицияга тапшырырга гына ярый. Тапшырыгыз, дидем мин, курыкмаганлыгымны күрсәтер өчен. Сезнең эшләрне дә милиция белән тикшерү зыян итмәс иде. Мин юри эшләрне дигән сүзгә басым ясап әйттем. Начальник паспортны өстәл аша миңа томырды. Һәр ел кыш бродягага безнең эшне тикшерергә хокук бирелмәгән шул. Акчаларын ичеп бетерәләр дә, монда эш сорап киләләр. Беләм мин синең ишеләрне. Туп-туры кесә чистартырга китәчәксең. Шпана, матай отсюда. Үземнең шпана түгеллегемне дәлилләп вакыт әрәм итеп тормыйча туры вокзалга юнәлдем. Кичке поездны каршылап, берәр пассажирның чемоданнарын илтергә булышсаң, бәлки Мәскәүгә шалтыратырлык акча эшләп булыр. Шушы көнгә кадәр эшсезлек михнәте акча булмау белән генә шикләнә торгандыр дип уйлый идем мин. Эшсезлек сине коллективтан айыра, түбәнәйтеп, кимсетеп күрсәтә. Эшсез йөрүче үзен кая куярга белми интегә. Хемингуэй кыш очар өчен, адәм баласы бәхетле булыр өчен яралган дигән. Үзеңә ошаган эшеңнән ләззәт таба алмасаң, син берничек тә бәхетле була алмыйсың. Бәлки бу яңа фикер түгелдер. Ләкин кешедән ишетеп кенә белгән фикер белән үз тәҗрибәңнән туганны аңлау арасында аерма зур. Мин перрондагы 4 тәгәрмәчле тәбәнәк тимер арбага барып утырдым да, поезд көтү ыгы-зыгысын күзәтергә тотындым. Вокзал ишеге янында носильщиклар тәмәке тарталар. Озын буйлы, чандыр носильщик иптәшләренә ниндидер көлке сүз сөйли. Калганнары һавага төтен балдаклары җибәреп кәефләнеп тыңлыйлар. Мәзәгрәк урыннарда барысы бер юлы башларын артка кайырып көлеп алалар. Кулына ак чәчәк тоткан яшь кыз перрон буйлап әрле-бирле таптанып йөри. Ул сәгатенә күз сала,
Поезд киләсе якка озак итеп карап тора да, зарын тыңларлык кеше эзләгәндәй як-ягына каранып ала. Баганага эленгән сәгатькә карап вакытны дөресләгәч, кыз вокзалга кереп китте. Вокзал эчендә поезд килгәнен күрә алмый калырмын дип курыкты булса кирәк. Аннан да чыкты, тагын арлы-бирле йөрергә кереште. Кыз минем яннан узып китте. Гамсез генә яшәгәндә кинәт мәхәббәткә юлыккан, сабыйлыктан узып, яңа үсмерлеккә керә башлаган кыз иде бу. Моның көткән кешесе ышанычлы бәндә булса гына ярар иде дип, эчемнән тынгысызланып куйдым. Мин утырган арба янында кеше кулыннан төшеп калган ялгыз чәчәк ята. Мин аны юлдан читкәрәк, багана төбенәрәк итеп куйдым. Чәчәкне куярга иелгәндә күзем чалбарыма төште. Тез турылары тәмам юкарган. Чалбар тишелеп чыгарга тора иде. Тизрәк эшкә урнашып булмаса, озакламый кеше күзенә күренергә дә оят булачак. Егерме-икенче бүлек. Перронга әкренләп халык җыела башлады. Арбаларын тартып, носильщиклар үтеп китте. Алар ара калдырып, перрон буена тезелделәр. Мин дә уңайлырак урын сайлап, носильщиклар арасына барып бастым. Борылма артыннан паровоз маңгае күренде. Паровоз пушкырып, минем яннан узып китте. Үзара куышып, вагоннар уза башладылар. Аларның баруы әкренәйгәч, каршымдагы вагонның ишеге янына килеп җиткәнен көтеп тордым да, тимер тоткага ябышып баскычка күтәрелдем. Кемгә носильщик кирәк? Кемнең чемоданын илтергә? Тавышым җинаять эшләгән кешенеке шикелле куркып, өметсезләнеп чыга иде. Коридор ишенә кергәч, тагын бер мәртәбә кабатладым. Носильщик кемгә? Купының ишеге шуышып ачылды. Рамга урнаштырган рәсем шикелле. Ишек яктылыгында тәненә сыланып торган зәңгәр спорт костюмы кигән кыз елмаеп миңа карап тора иде. Алик, син мине каршыларга килдеңмени? Валерийның теле Габдрахман шикелле тупас исемнәрне әйтергә көйләнмәгән иде. Минем исемем матуррак яңгырасын өчен ул аны Аликка әйләндерде. Сабакташым коридорга чыгып миңа сырышты. Алик, нигә дәшмисең? Минем бу поездда икәнлегемне каян белдең? Башта мин ышанмадым, әллә күземә күренәсеңме дип торам. Бүген иртән генә синең турыда әтигә сөйләп утырган идем. Мин тишелә башлаган чалбарым турында уйлый идем. Тез турым күренмәсен өчен Валерийга якынрак килдем. Телепатия белгертте. Безнең арада элек тә ерактан сизү феномены бар иде бит. Бүген синең шушы поезд белән шушы вагонда киләчәгеңне сизенеп белдем. Мин таркаулыктан бераз ойный башлагандай булдым. Чудесно. Алик, чыннан да телепатия аша белдеңме? Бәлки мин дә сине иртән шул феномен аркасында искә алганмындыр, ә? Беләсеңме, без монда вакытны ничек үткәрәчәкбез? Белмим, булыр микән? Мин бит монда бик җитди йомыш белән килгән кеше. Инспектор Мигрә, яшерен миссия. Ниһаять үземне кулга алып, шаярып сөйләшерлек хәлгә килгән идем инде. Валерия, каршы алучылар күренмиме? Диде урта яшьләрдәге чал чәчле матур кеше. Купыдан чыккан кешенең өстендә Кузнецкий мост тыкрыгындагы номенклатура ательесында тегелгән затлы соры костюм. Аның петлицасындагы йолдызлар бу кешенең дипломатия генералы икәнлеген күрсәтә иде. Валерий ялганламаган икән дип уйлап алдым мин. Әти, бүген иртән бер курсташым турында сөйләгән идем бит. Ул мине каршы алырга килгән.
Дипломатның карашы минем тишелә башлаган чалбарымнан, төсен югалткан яшькелт күлмәгемнән шуышып узды. Караш шундый диккатле һәм сизгер иде. Аңа минем аш казанымдагы студентлык бүләге гастритка кадәр күренде булса кирәк. Ләкин бу кеше кимчелекләр күргәнлеген сиздермәде. Дипломат кызы белән бергә укучы студентка елмаерга тиешле чамада елмаеп, лаванда исе аңкып торган зур йомшак кулын сузды. Валентин Владимирович Трифонов. Танышуыбызга шат мин. Бу кешенең кыйммәтле киемнәре, абруйлы хәрәкәтләре, мәгънәле һәм матур итеп елмаюы, тәненең һәр күзәнәге, мин шат, мин канәгать, мин ихтирамлы, дәрәҗәле кеше. Бу сыйфатларның барысы да минем тырышуымның нәтиҗәсе дип кычкырып торгандай тоела иде. Абдрахман Бәкирович Рахманкулов, дидем мин, Валерийның әтисе шикелле 3 катлы итеп. Ләкин бу сүзләрдәге ышандыру кеше җитәрлек түгел иде. Аңардагы олылык телефоннан сөйләшү өчен акча эзләп йөрүче Сукбайдагы кадәр генә иде. Танышу безне тоташтыра алмыйча, һавада асылынып калды. Бу вагондагы пассажирлар чыгарга ашыгып кабаланмыйлар. Чемодан, капчык күтәреп көчәнмиләр иде. Чемоданнарын килеп алганны сабыр гына көтеп торалар да, носильщиклар артыннан ашыкмыйча, җанлы һәйкәл кыяфәтендә ышанычлы адым белән атлап китәләр. Валентин Владимирович Трифонов яныбыздан узып баручы проводникны туктатты. Иптәш проводник, ни өчендер безне каршыламадылар. Носильщик күренсә, рәхим итеп чакырыгыз әле. Проводник вагоннан чыгып китте дә, берничә минуттан әйләнеп тә керде. Сезне каршыларга килүчеләр, иптәш пассажир. Валерийның әтисенә охшаш таза, матур кеше вагонга килеп керде. 4нче вагонны мин баштан көтәм, ә сезне койрыкка такканнар. Алар кочаклашып үбештеләр. Валерий ничек үскән, просто гранд дама. Каршылаучы Валерийны да кочаклап үпте. Каршы алучыга ияреп килгән ирләр йомшак сары күннән ясалган зур чемоданнарны купе эченнән алып чыктылар. Каршы алучы белән Трифонов бер-берсенә юл биреп перронга төштеләр. Без Валерий белән тамбурда калдык. Алик, без Аркадиядагы санаторий тибындагы дачага туктаячакбыз. Иртәгә үк киләме? Синең белән Кафка турында сөйләшәсем килә. 3нче көн банкет вакытында бер кеше Кафка иҗаты турында сүз кузгатты. Ул язучы хәзер модада икән. Бер вакыт син аның үрмәкүче турында нәрсәдер сөйләгән идең. Хәтеремдә калмаган. Мин кулымны биреп, Валерияны баскычтан төшердем. Күн чемоданнар зур кара зимга тиелгән. Машинадагылар Валерияны көтеп торалар иде. Вокзал янындагы капкага җиткәч, без саубуллаштык. Курсташым киреп утыру белән, кара машина тавышсыз гына урыныннан кузгалды. Борыныма бензин исе килеп бәрелде. Урам борылмасына кирип югалган машина артыннан бераз карап тордым да вокзалга таба киттем. Сәгать ярымнан Одессага Киев поезды килергә тиеш иде. Киев поездының ярты сәгатькә соңга калып килүе турында белдерү ясадылар. Мин вокзал эченә кирип, буш урын эзләп таптым. Валерия турында уйламаска тырыша идем. Салкынча стенага терәлеп, поезд көтә башладым. Егерменче бүлек. Училище начальниге гаризама кул куйганнан соң күңел күтәрелеп киткән иде. Хәзер күкрәктә ниндидер авыр тынгысызлык уянды. Йөрәктәге төзәлә башлаган әрнү яңарып киткәндәй булды. Мин бит бу кызны оныттым дип ышанып йөри идем. Аның нилектән шулай озак истән чыкмый күңелдә яшәвен мин берничек тә аңлый алмый газапланам. Валерияны очратканнан соң кинәт дөньядагы башка бер нәрсәнең дә кызыгы калмады. Хәзер инде океан киңлеге, ерак атауларда үскән пальма яфракларының дымлы җил белән сөйләшеп кыштырдаулары турында хыяллану да юата алмый иде инде мине. Йөрәк әрни, йөрәгем үтереп әрни иде. Нигә әрни бу йөрәк?
Шул кыз килеп күземә күренде дә теләкләремне сүндереп ташлады. Нәрсә булды соң миңа? Нилектән яшәүнең асты өскә килгән кебек булды? Нигә мин көчсез? Күңелемә башкалада калган тормышның бер хатирәсе килеп төште. Мин Пушкин исемендәге музейның француз рәссамнары залында. Пыяла түшәмнән кергән тигез яктылык тузанлы юлда утырган карт хәерче яһүднең ябык гәүдәсенә төшә. Сугыр хәерчене җитәкләп йөрүче малайның зур моңлы күзләре миңа текәлгән. Бу карашта ярдәм сорап ялвару да, зар да, кешеләрне шәфкатьле булырга өндәү дә сизелми. Малайның карашы: "Исемең кеше булса, син безне дә онытма. Без синең шикелле үк бу дөньяга яшәргә килгән кешеләр. Туйганча ашаудан, җылы ятактан, ихтирамнан мәхрүмбез. Ләкин безнең дә яшисебез килә", диде. Пикассо ясаган шушы рәсем каршында күпме вакыт торганмындыр. Сулыш алган тавышка борылып карасам, янымда курсташым Валерия Трифонова басып тора иде. Импрессионистлар залын карап бетергәч, бергәләп Волхонка урамына чыктык та елга яры буйлап Ленин тавына таба атладык. Елга ярының таш парапетында бер карт кармак салып утыра. Сыры песи койрыгын күтәреп, хуҗасының балык каптырганын көтә. Кыз белән егет бер-берсенә сырышып, елганың сыргылт агымына сүзсез генә карап торалар. Елга ага, тормыш та ага. Яшәү агымы сиздермичә генә кешеләрнең гомерләрен агызып алып китеп тора. Адәм балаларының бу турыда уйлап торырга вакытлары юк. Алар кибеткә кереп икмәк алалар, зур залларга җыелып кино карыйлар. Кайчакта сүз тыңларга өйрәнсен дип балаларын кыйнылар. Ял иткәндә шәһәр эченнән аккан пычрак сулы елганың таш ярына утырып кармак салалар. Адәм балаларын зур шәһәр әсирлектә тота. Кешеләр үзләренең әсир икәнлекләрен аңламыйлар. Елга уртасыннан су трамвае узып китте. Фонардан төшкән ялтыравыклы утлар дулкын өстендә чайкала башладылар. Күңелдә яңа гына туып килгән тойгыларны таушалган сүзләрдән саклап, без озак сүзсез генә елгага карап тордык. Җир йөзендә көчле машиналар, кыйммәтле киемнәр, затлы ашамлыклар бар. Алардан тыш шатлык, куаныч, хәсрәт, михнәт шикелле кеше күзенә күренми торган тойгылар да яшәп килә. Мин үлгәч тә җәйге кичләрдә аккан суга карарга яңа кешеләр килер. Алар да күңелләрендә дулкынлы тойгылар кузгалганын сизеп, парапетның салкын ташына күкрәкләрен терәп, киләчәккә планнар корырлар. Безнең эзләребезгә басып, җир йөзеннән меңләгән буыннар узар. Машиналар урынына компьютерлар килер. Кешеләр башка төрле кием киеп, башка төрле ризык ашап яши башларлар. Ләкин бездән соң яшәгән кешеләрнең йөрәкләрен дә без татып караган кайгы куаныч, мәхәббәт нәфрәт яндыруын һаман дәвам итәр. Кешенең кыяфәте, акылы гасыр саен үзгәреп барса да, аның хисләре әз үзгәрә. Киев поездының килеп җитүе турында белдерделәр. Мин, урынымнан кузгалып, поезд каршыларга перронга чыктым. Егерме 4-нче бүлек. Телефоннан шалтыратып сөйләшү генә мине канәгатьләндерми. Таныш тавышны ишетү белән шул кешенең үзен күрәсем килеп интегә башлыйм мин. Кайчакта кешенең йөзенә карау белән аның нәрсә әйтергә теләгәнлеген сүзсез дә аңлыйсың бит. Шунлыктанмы, телефоннан сөйләшкәндә кабельнең икенче очындагы кешенең йөзен күрергә тилмереп, газапланып бетәм. Трубкага сөйләгәндә кирәкле сүз исемә төшми. Сөйләшеп туктагач кына иң кирәкле сүзләремне әйтергә онытканлыгымны хәтерләп борчыла башлыйм. Сөйләшү пунктындагы күп кешеләр фикерләрен телефон аша җиткерә алмыйча минем шикелле интегәләр иде. Бер карчык Киевта яшәүче кызына бил авыртуы турында зарлана. Мескен әби ничәмә 100 чакрымдагы кешегә
бик нык кычкырсам гына ишеттерә алырмын дип уйлый иде булса кирәк. Кычкырып әйткән сүз телефоннан бозылып ишетелә. Карчык теләгәнен кызына аңлата алмыйча кабинадан елап чыкты. Карчык артыннан Орск шәһәреннән Одессага запча салырга килгән тәэминат вәкиле сөйләште. Ул тагын бер атна вакыт кирәклеге турында аңлатып, командировкасын озайттырды. Сөйләшүчеләрнең күбесе Одессага ял итәргә килгән кешеләр иде. Аларның хәтсезе билет алырга өйдән акча җибәрүне үтенделәр. Ниһаять, мине дә кабинага чакырдылар. Габдрахман, синме бу? Диде Өметгали тавышы. Мин бу, исәнме, Өметгали дус? Исәнме, Һирәкмәем, саумы? Рәхмәт, дустым, онытмыйча шалтыратуыңа. Эшкә урнаштыңмы? Юк, урнашмадым әле. Эшкә урнашу өчен аттестат кирәк. Деканаттан аттестатымны алып миңа җибәрә алмассыңмы? Нинди аттестат ул? Урта мәктәпне бетергәнлеккә бирелгән аттестат. Эшкә керү өчен андый аттестат кирәкмени? Кирәк, Өметгали. Ансыз эш чыкмый, аңлыйсыңмы? Ничек тә шул аттестатны җибәрергә тырыш. Иштәсеңме? Иштәм. Бирсәләр алып җибәрермен, кайгырма. Бирмәсәләр дә алырга тиешсин, Өметгали, аңла, яме? Минем киләчәгем шул аттестатка бәйле, бик кирәк, ансыз булмый. Трубкада хатын-кыз тавышы ишетелде. Бетерегез, вакытыгыз чыкты. Алло, Өметгали, аттестатны авиапочта белән сал, мин көтәм. Комсомол секретаре Вадим Козырев белән саубулаша алмадым, аңа сәлам әйт. Салу белән телеграмма. Кинәт шылт иткән тавыш ишетелде. Сөйләшү өзелде. Телефон трубкасы тынып калды, ут сүнде. Трубкага өрә-өрә, аттестатны җибәрү белән телеграмма сугарга кирәклекне Өметгалигә кычкырып карадым. Булмады. Трубканы элеп, кабинадан чыктым. Чираттагы ял итүче өеннән акча сорар өчен кабинага кирип китте. 2 көннән соң Өметгалидән телеграмма килде. Габдрахман, аттестатыңны 10 көнгә алып торырга рөхсәт иттеләр. 10 көннән кайтарып бирмәсәң, сине университеттан чыгарып ташлаячаклар. Күчермәсен эшләтеп кире җибәр. Кулыңны кысып, Өметгали. Без инде Эдик белән урта мәктәп программасын шактый гына кабатлап өлгергән идек. Физиканы 2 көн эчендә караштырып чыктык. Рус теле белән әдәбиятны да берничә көндә сукалап чыгарбыз шикелле иде. Алгебраны кабатларга тотынгач, без бер урында таптанып тора башладык. Эдик алгебраның күп кагыйдәләрен оныткан иде. Математиканың кагыйдәләре үзара бәйләнешле. Аларның берсен генә белмәсәң дә, мәсьәләне шиша алмыйсың. Кабатларга тотынгач, Эдик үкенә башлады. Ул кагыйдәләрнең булай кирәк буласын кем белгән бит? Укыган чакта мин аларны икеле куймасыннар өчен генә ятлаштырып барган идем. Шулай да барыбер бер атна эчендә 3 еллык материалны кабатлап бетереп булмас. Әйдә, су кыйнап килик. Җаваплы сынауга әзерләнгәндә 1 минутка да туктарга ярамый, дидем мин. Төштән соң әдәбиятны кабатларга керештек. Эдик су кыйнырга күндерә алмагач, җаен табып, бәхәс кузгатырга исәпләде. Ул хәзер Чернышевскийның «Нәрсә эшләргә» дигән әсәренең герое Рахметовны тәнкыйтьләргә тотынды. Минемчә, Рахметов псих. Нигә инде ирекле көннән очлы кадак каккан такта өстендә йокларга? Ул бит революционерлыкка әзерләнгән. Шуңа күрә алдан ук төрмә шартларына күнегеп тормакчы булган. Ихтыяр көчен чыныктырган. Барыбер ул тегеләйрәк кеше. Эдик иман бармагы белән чигәсен бораулап күрсәтте. Төрмәгә керәчәген белгәч, бераз әдәм төслерәк яшәп калырга кирәк иде аңа. Караңгы төшә башлагач, соңгы мәртәбә почтага кереп, хат турында белешеп чыктык та, Олы фонтанга йөрүче катерга утырып, өйгә кайтып киттек. Порттан чыгу белән катер уңга борылып, Төркия юнәлешенә таба юл тотты. Кырмыска явы шикелле кайнашып, су кыенучылар яныннан уздык. Текә ярлы Отрада пляжлары күренде. Отраданы үтү белән Аркадиядагы ял йортларының утлары җемелди башлады. Кай вакыт катер яныннан ерак рейстан кайтучы океан пароходы узып китә. Зур пароход кузгаткан дулкын катерны як-якка аударгалап ала. Пароходның диңгездә баруы мәһабәт бер күренеш. Порт каршысындагы рейдка җиткәч, пароход баруын әкренәйтә, кемнедер чакырып, басынкы тавыш белән гудок бирә. Шул тавыш минем Одессага нинди ният белән килгәнлегемне исемә төшерә иде. Йөрәгем әрни башлый, күңелдә өметсезлек уянып китә. Эдиклар яши торган 10-нчы станцияга кайтып җиткәндә, караңгы төшкән иде инде.
25-нче бүлек. Әмәтгалинең хаты Одессага 4-нче тәүлектә килеп җитте. Хат ташучының кулыннан алу белән конвертны ачып, аттестатны тикшереп карадым. Зәңгәр кәгазьгә алтын хәрефләр белән басылган аттестат конверт эчендә ята иде. Мин туры училищега йөгердем. Кабул итү комиссиясенең таныш ишеген ачып эшкә кердем. Бүген секретарь кыз шәчен күксел зәңгәр төскә буяп килгән. Әллә шушы хәлдән каушап киткәнмен, аптырап карап торганымны күргәч, зәңгәр шәч елмаеп сорады. Сезгә нәрсә кирәк? Менә аттестатны китердем. Кыз аттестатны алып, минем элек калдырган кәгазьләремә теркәде. Кәгазьләрне картоннан ясаган тышлык эченә салып, тышлыкка минем фамилиямны язып куйды. Сессия киләсе дүшәмбедә башлана. Сессия вакытында рейста булучыларны соңрак җыячаклар. Зачет кенәгәсен сессияга килгәч алырсыз. Кыз өстәл тартмасыннан бланк алып, студентлык билеты язарга тотынды. Язып бетергәннән соң минем фоторәсемемне ябыштырды да билетны миңа сузды. Училищега шушылай ансат кына керә алуыма мин ышанып җитмәгән идем әле. Училищеда укуымны раслар өчен шушы язу җитәме? Кыз төбәлеп карап торды да сорау бирде. Сез училищега уку өчен керәсезме, әллә язу алуга кызыгып кынамы? Уку өчен керсәгез, шушы язу җиткән. Укыганлык турында кадрлар бүлегенә белешмә тапшырырга кирәк иде. Сез миңа шуны бирә алмассызмы? Зәңгәр шәч өстәл тартмасыннан әзер бланк алып, фамилиямны язды да кул куеп миңа сузды. Мин рәхмәт әйтеп саубуллаштым. Урамга чыккач кына Әмәтгалинең хатын укырга онытканлыгым искә төште. Габдрахман дус, закон буенча аттестатны кулга бирергә ярамый икән. Багратка рәхмәт әйт. Секретарь кызаны ярата. Без Багратның дуслары булганлыктан гына бирде. Күчермәсен төшерү белән аттестатыңны Люсага кире сал. Чит илгә чыгып йөри башлагач, Люсага берәр сувенир алып кайтырсың инде. Ул синең өчен бик тырышты. Баграт комсомол путевкасы белән Ширәм җиргә китте. Мин сынауларымны биреп бетердем. Борынгы рус әдәбиятыннан 3-ле, тарихи грамматикадан 4-ле алдым. Калганнары 5-ле. Билет кесәмдә, берсе көнгә Бохарага кайтып китәм. Сез киткәч бүлмәнең яме калмады. Америка оештырган күргәзмәне ачырга АКШның вице-президенты Никсон Мәскәүгә килә икән. Димәк, Маштаков Мәскәүдә калачак. Коллекциясенә экспонат өстәр өчен ул шуны көтеп ята. Курсның барлык студентларыннан сәлам. Кызлар өчен синең Одессага китүең сенсацияга әверелде. Рахманкулов герой диләр. Ә безнең базарыбыз төште. Сез монда тузан ичеп, кагыйдә ятлап ятасыз. Ир егетмени сез диләр. Рахманкулов рыцарьларча диңгез сәяхәтендә дип гөрелдәшәләр. Син беләсең, миңа алар бармы юкмы, мин кызларны күрмим дә. Халҗан киләсе атнада мине каршы алачак. Син киткәннән соң Валерияне күргәнем юк иде. Моннан берничә көн элек университет клубында очраштык. Аның тирәсендә бер демократ бөтерелеп йөрде. Чехмы, полякмы? Валерия Багратны чакырып, синең турыда сораштырган. Баграт синең сәяхәткә чыгып киткәнлегеңне әйткән. Габдрахман синең аркада укуын ташлап киткән дигән. Аның белән очрашу сиңа кирәк түгел иде. Валлаһи, синең азап күреп, җафаланып йөрүең шуннан. Аның кем икәнлеген Баграт тиз аңлады. Козырев сиңа сәлам әйтте. Деканатта синең китүеңне хуплап бетермәгәннәр. Безнең корыш секретарь сине яклап чыккан. Ярый хуш. Эш арыкка хат яз. Безне онытма. Кулыңны кысып, Әмәтгали. Егерме алтынчы бүлек. Мин кергәндә кадрлар бүлеге начальнигы теркәләсе характеристикаларга кул куеп утыра иде. Кергәнлегемне белдерү өчен тамак кырдым. Начальник әһәмият бирмәде. Ул көйләп җибәргән автомат шикелле тукталып тормыйча эшен дәвам итте.
Тагын бер тын көтеп карагач, училищедан алган справканы өстәлгә илтеп салдым. Начальник күз кырые белән генә миңа карап алды да, өстәл шитендәге кара төймәгә басты. «Мин сине приемны туктат дип кисәттем бит», диде начальник ишектән кергән хатынга. «Туктаттым, Семен Зиновьевич. Бу иптәш сез кисәткәнгә кадәр кереп өлгергән иде». Секретарь хатын чыгып киткәч, начальник янә эшенә кереште. Минем өстәл каршысында басып торуым кул кую ләззәтенең тәмен ала иде. Ул чираттагы характеристикага имзасын салгач, минем кагазымны алдына шуыштырып китерде дә, ашыгып кына күз йөртеп чыкты. «Сезне ни өчен заочник алдылар?» «Алдылар инде», дидем мин. «Училищеда укуыңа карамастан, без сине эшкә урнаштыра алмыйбыз». Начальник ярсуын басарга теләгәндәй ашыгып эшенә тотынды. Эшнең былай тамамланасын белгәндәй, әйдек миңа. «Җебеп акма катытыр, училищега керүең турында җиренә җиткереп әйт», дип кисәткән иде. Читтән торып укыган кешеләрне эшкә урнаштырырга дигән күрсәтмәне начальник үтәргә тиеш булса да, үтәү-үтәмәү аның үз иркендә иде. Язмышым хәл ителгән иде инде. Нәтиҗәдә көч бушка түгелде, вакыт әрәмгә китте. Тырышулар, теләкләр җилгә. Минем кабинеттан чыгып китүемне көткән арада начальник личные делаларны бер урыннан икенче урынга күчереп өйде. Алдындагы чиста кагазгә ниндидер дулкынлы сызыклар сызып карады. Мин урынымнан кузгалмыйча тора бирдем. Ниһаять, начальникның түземлеге бетте. «Мин сезне кисәттем түгелме соң? Аңламадыгызмыни?» диде ул миңа кискен генә әйтеп. Үзем дә сизмәстән кинәт ярсып киттем. «Барыбер алачаксыз. Бүген борып җибәрсәгез, иртәгә килермен. Иртәгә алмасагыз, тагын киләчәкмен. Эшкә алганчы шушы кабинет ишеге төбеннән китмәячәкмен. Читтән торып укучыларны борып җибәрергә сезнең хакыгыз юк. Нишләсәгез дә, мин эшкә урнашмыйча туктамаячакмын. Закон минем якта». Начальник башын күтәреп миңа карады. Ул минем булай сөйләшәчәгемне көтмәгән иде булса кирәк. Берничә минут ул ачуланыргамы, сүзсез генә куып чыгарыргамы дигәндәй уйланып торды. «Алмасам бер нәрсә дә эшли алмыйсың. Гомумән, минем белән мондый тонда сөйләшмиләр. Кая гаризаң?» Начальник минем гаризамның сул як почмагына нәрсәдер язды. «Инспектор Зеленовский оформлять итәр». Стәлләге кагазны үрелеп алдым да, рәхмәт әйтергә дә онытып, тизрәк коридорга ташландым. Хәзер мин шатланырга тиеш идем. Моңа кадәр кеше менә алмаган биек тауга күтәрелгән альпинист кичерешләре булырга тиеш иде миндә. Начальник гаризама кул кую мизгеленнән эшсезлек юкка чыкты. Хәзер мин диңгезчеләр коллективында. Ай сайын өйгә акча салып торалам, ил гизү, дөнья күрү мөмкинлеге минем кулда. Ләкин күңелдә бушлыктан башка бер нәрсә дә юк иде. Нигәдер мин куана алмадым. Егерме җиденче бүлек. Бу уңышлар мине шатландырырга тиеш иде бит. Нигә булай ямансы булып китте? Мин үземне тиешлесен алып бетергән кеше шикелле сизә идем. Һавадагы тырна тавышына әсәрләнеп, нужа күреп йөрү минем табигатымда иде күрәсең. Бурычларымны ачыклагач, гаризамны тотып, Зеленовский кабинетын эзләп киттем. Ике яклап тезелгән ишекләргә инспекторларның фамилияләре язылган. Инспектор группы загрансудов Кримкер Б.Г. Бу Нинаның әтисе Борис Григорьевич иде булса кирәк. Инспектор группы пассажирских судов Бычков А.П. Коридорның очына барып җиткәч кенә, иң соңгы ишеккә эленгән тактада Зеленовскийның фамилиясын күрдем. Инспектор группы каботажных судов. Каботаж дигән сүзне ишеткәнем булса да, мин аның мәгънәсен аңламый идем. Бу сүзнең мәгънәсендә абордаж, пассат, галс, бригантина сүзләрендәге тылсымлы көч, романтика авазы барлыгы сизелә иде.
Шуңа күрә каботаж миңа загранплаваниега караганда да ныграк ошады. Стена буена тезелгән чиратның койрыгына барып баскач, миннән алдарак торучы җирән чәчле малайдан сорадым. Каботаж белән чит илгә йөзү арасында нинди аерма бар? Егет меңәр гасыр элек яшәгән, казылма җәнлек күргән кеше шикелле итеп күзенә кайтты, аннан бер тын текәлеп карап торды да, чират торучыларга таба борылды. Менә бу мудила каботажның аермасы турында сорый. Минем моңа гыйлемем җитми. Ничек аңлатым икән, Ярдәм сорыйм. Чират торучылар көлешә башладылар. Тар маңайлы, озын, очлы борынлы егет яныма ук килеп җентекләп карады. Кореш, синең диңгез җилен иснәп караганың юкмыни? Мин дәшмәдем. Үземне көлкегә калдырырлык сорау бирүемә хәзер үкенә идем. Иснәп караганың булмаса, таможня мәйданына бар да, порт капкасыннан чыккан диңгезчеләрне иснәп кара. Загранкадан кайткан диңгезчеләрдән кыйммәтле одеколон исе килә. Каботажның эше дә, тормышы да тозлы. Шунлыктан каботаж матросларыннан тоз, борыш исе килә. Диңгезчеләр тагын бер мәртәбә көлешеп алдылар. Күлмәген сәдәфләмичә генә чабу очларын төйнәп куйган егет өстәде. Кореш, тозлы борычлы гына түгел. Каботаж җиле тәнеңне киптерә, кесәңә томау төшерә. Бу сереңне алдыр, барыбер чыгачак. Бу сүзләр чират торучыларның күңелләрен тагын да күтәреп җибәрде. Алар гөш килеп фикер алышырга тотындылар. Тар маңгай юхаланып сорады. Каботажны үзең теләп сайлагансыңдыр бит, Кореш, әйеме? Юк, каботажга җибәрегез дип айырып сорамадым. Кадрлар начальнигы үзе билгеләде, дидем мин. Кара, ул сине ничек хөрмәтләгән, Син аның юмартлыгын онытма инде. Каботажга иң лайыклы, иң уңган кешеләрне генә билгелиләр бит, диде күлмәк итәген төйнәп бәйләгән егет. Төшеп калган кешеләрдән булсак, без әнә теге чуваклар арасында булыр идек. Тар маңгай чит илгә йөзүчеләр чиратына төртеп күрсәтте. Мин башта әһәмият биреп өлгермәгәнмен икән. Чит илгә йөрүчеләр белән чагыштырганда, каботаж диңгезчеләренең киенүләре дә башка төрлерәк иде. Каботаж кешеләре тегеләргә караганда ябыграклар, үз-үзләрен тотулары да башкачарак. Чит илгә йөзүчеләр җаваплы урында эшләүчеләрдәге ичке масаю белән сабыр гына чират көтәләр. Инспектор бүлмәсеннән чыккач, җитәкчеләр кыяфәтендә горур атлап алга юнәләләр. Зеленовский кабинетыннан чыккан һәр диңгезче инспекторны каһәрләп ала. Ачусыз гына сүгенә. Чират көтүчеләргә берничә сүз әйткәч, «Ни кадәр тырышсагыз да, мине кимсетә алмаячаксыз. Мин андый йомшак кеше түгел», дигәндәй, ясалма горурлык белән коридордан чыгып югала. Бераз күзәтеп торганнан соң, мин чит илгә йөзүчеләрнең тәҗрибәләре зуррак, һөнәрләре югарырак сыйфатлы икәнлеген дә чамалап алдым. Каботаждагыларның загранкага йөрүчеләрне тәнкыйтьләүләрендә җәяүле солдатның атлы сугышчыга булган хөсетлеге сизелә иде. Егерме 8-нче бүлек. Зеленовский кадрлар бүлеге начальнигының кечерәйтебрәк ясалган күчермәсен хәтерләтә иде. Аның өстәле начальникныкыннан кечерәк, арзанрак агачтан ясалган. Инспекторның кыланышы, үзен үзе тотуы, хәтта киенүе дә начальникныкына охшаш булуына карамастан, ясалмалык аркасында арзанлырак тойгы калдыра. Бары тик инспекторның йөзегенә начальникныкыннан тулырак һәм зуррак иде. Ниһаять, инспектор
Башын артка ташлап, аркасын урындык артына терәде. Күзләрен йома төште. Фамилияң? Рахманкулов. Йомышың? Иптәш Куриненко мине сезнең группага билгеләде, дидем мин. Куриненко сүзенә көчле басым ясап. Аңламыйм. Резервтагы диңгезчеләрне кая куярга белгән юк, ә монда дөм тәҗрибәсез чит кешене эшкә алып яталар. Аркам тоңып китте. Инспектор бер тын уйланып торды да, иелеп, минем анкетамны тикшерергә тотынды. Мин үземне Сират күпере алдына туктаган гынахлы кеше итеп сизә башладым. Үзем булай җинаять эшләгәнемне хәтерләмим. Нәселемдә кулаклар, төрмәдә утыручылар, чит илгә качып китүчеләр дә юк. Ләкин я Раббым, ни өчендер анкетамны тикшерә башласалар, һәр вакыт тез буыннарым йомшара, кулым калтырый башлый. Сине ни өчен университеттан куып чыгардылар? Зеленовский җинаятьчене тоткан яшь милиционер шикелле куана иде. Беркем дә кумады. Мин үзем теләп читтән торып укуга күчтем. Так. Ул ниһаять иркен сулыш алды. Димәк, сез ике җирдә укыйсыз. Лавкач, бездә уку бушлай бит. Әйдә укы. Хөкүмәт акча кызганмый, түли. Димәк, хөкүмәтне савым сыер урынына саварга була, ә? Ике җирдә уку аз күренде инде сезгә, әйеме? Эшкә урнашып, зарплатада ашап ятарга уйладык инде, әйеме? Дәүләт агай юмарт бит, әйеме? Аның ашын 3 кашык белән чимерә башарга була, ә? Ну, егет, ну, лавкач, да. Зеленовский, зур эш башкарган кешегә охшарга тырышып, артлы урындыкка ярым ятып күзен йомды. Кинәт мин Зеленовскийның нинди кеше икәнлеген аңлап алдым. Бу һичшиксез куркак кеше. Үзе куркып яшәгән кеше генә башкаларны шушылай куркытырга ярата. Куркак кеше башкаларны куркытып юана, ләззәт таба. Ә башкаларны шумландыра алса, үзен батыр итеп сизә башлый. Иптәш Куриненкога кереп, Зеленовский сезнең боерыгыгызны үзгәртте дип әйтимме соң? Дидем мин, бер нәрсәгә дә исе китмәгән кеше төсендә. Инспекторның кыяфәте үзгәреп китте. Сезгә бу турыда кем әйтте? Хәзер ул өстән килгән карарны гадел үтәүче, ихлас күңелле, гап-гади бер чиновник кына иде инде. Зеленовский анкетага карап эш карточкасы төзеде. Адресыгыз ничек, иптәш Рахманкулов? Татарстан, Баулы районы. Юк, Одессадагы адресыгыз. Мин вакытлыча иптәшемә тукталдым. Алай булгач, мин сине кадрлар бүлегенә пропискага кертәм. Одессада ачык прописка юк. Кирәк булса, тулай торакка направление да бир алам. Инспектор миңа кагаз кисәге сузды. Котлыйм, Рахманкулов, сез хәзер резервта. 2 класс матрос зарплатасының 75% түләнеп торачак. Көн сайын 9-нчы яртыда миңа кереп теркәлергә тиешсез. Зарплаталы курорт, әйеме? Курортсыз гына булмыймы соң, иптәш инспектор? Мөмкин булса, мин бүгеннән үк эшкә керешер идем. Пока юк. Урын табылу белән урнаштырырмын. Минем группада 4-5 ай көткән диңгезчеләр бар. Башта аларны урнаштырырга кирәк. Ашыкмагыз. Сезгә дә чират җитәр. Без күптәнге дусларча кул биреп саубуллаштык. Бульварга чыккач, диңгезчелектә картайган морякларга охшарга тырышып, чайкалыбрак атлап киттем. Һәр очраган кешегә, күрәсезме, мин диңгезче, җирдә яшәүне яратсам да, сезне ташлап, йөзәргә чыгып китәргә мәҗбүрмен. Нишлисең? Вазифабыз шундый. Дип мактанып аласым килә иде. Егерме 29-нчы бүлек. Эдик миңа кадәр торып каядыр киткән. Битне югач, шәһәргә барырга җыена башладым. Фатыйма әби минем уянуымны көтеп торган икән. Юну белән чәйгә чакырды. Эдик белән ачуланышмагансыздыр бит, дип сорады ул. Юк, ачуланышмадык. Нигә ул сине көтмәгән соң? Белмим. Ул иртән әнисе белән бәрелешеп алды.
укырга кермим, тизрәк эшкә урнашам ди. Таняның хәтере калды. Ул әйтте, Габдрахман кергән җиргә нишләп керә алмадың? Сынауга әзерләнмичә җил куып йөргәнсеңдер әле ди. Безнең Эдик әтисенә охшаган. Эдикның әтисе Таняның тормышын җимереп таптап китте. Үзе дә бәхетле була алмады. Таняны да газапка батырып ташлады. Эдик та шулай булыр дип куркабыз. Укырга керергә йөри башлагач, без бик сөенгән идек. Син аны укы дип үгетләп карале. Мин Фатыйма әбине юата башладым. Аның сөйләр сүзе күп иде. Икебез генә калудан файдаланып, ул тагын туганнары, Кырым татарлары, аларның туган туфракларыннан куылулары, яшь буынның урыслашуы турында зарланырга тотынды. Уртак язмыш, татар язмышы. 9-га өлгергә кирәк булганлыктан, әбинең зарын тыңлап та бетермичә, трамвай тукталышына юнәлдем. Өченче кисәк, 1-нче бүлек. Теркәлгәч, паспортымны пропискага алдылар. Пропискага керү өчен 3 сум түләргә кирәк иде. Мин бик уңайсыз хәлгә калдым. Салгалыйсыңмыни? Диде Зеленовский күз кысып. Юк, мин андыйлардан түгел. Кесәң шулай бөтенләй бушмыни? Одесса пропискасына керү өчен башкалар 1000 сум түләргә риза булырлар иде дә. Күп кешегә бу бәхет тими, диде Зеленовский елмаеп. Ярый. Акча тапкач кертербез инде. Кадрлар бүлегеннән чыккач, мин туры тулайтыракка юнәлдем. Ул чакта пароходчылыкның тулайтырагы Потёмкин баскычыннан төшү белән сул яктагы йортка урнашкан иде. Хәзер ул йортта пароходчылыкның кадрлар бүлеге. Мин администратор хатынга инспектор биргән кагазны күрсәттем. Администратор башта телефоннан шалтыратып кемгәдер зарланып алды. Урын юклыгын белә торып, инспекторларыгыз һаман направление бирәләр. Семен Зиновьевич, 40-тан артык диңгезче идәндә куна. Позор бит бу. Кертмәгез дисез, урамда кунсыннармыни? Урамда кунып йөрергә милиция рөхсәт итми. Шунлыктан урын булмаса да кертергә мәҗбүрбез инде. Әйе, әйттем. Хәзер инде өлкә комитетына барып зарланырга гына калды. Администратор телефон трубкасын куйды. Урын юк, акыллым. Кунар урыныгыз булмаса, сәгать 11-нче яртыда килегез. Урынсызларны без Кубовойның идәненә яткырабыз. Дөресен әйткәндә, начальство идәндә кунып ятарга рөхсәт итми. Нишлисең бит? Минем үземнең 2 малаем диңгезче. Мин сезне чиратка куйдым. Атна 10 көннән бәлки урын бушар. Диңгездә йөзә башлагач, яр буе шәһәрләрнең күбесен күрдем. Аларның берсендә дә Одессалылар шикелле диңгезчеләрне ихтирамлап, чын күңелдән яратучыларны очратканым булмады. Одессаның һәр гаиләсендә диярлек диңгезче бар. Кайбер семьяларда диңгезчелек һөнәре буыннан буынга күчеп килә. Аларның егетләре диңгезче кызына өйләнә, кызлары диңгезчегә кияүгә чыга. Одессаның ирләрен диңгез җир шарының иң ерак почмакларына илтеп улактыра да, аларның хатыннарын айлар, еллар буе ялгыз яшәргә мәҗбүр итә. Моряк хатыннары диңгезне яратмыйлар. Алар үзләренең кызларын киләчәгеңне диңгез белән бәйләмә дип үгетлиләр. Ләкин үсеп җитү белән Одессаның кызлары диңгезчене сөяләр дә, әниләре шикелле үзләрен гомерлек ялгызлыкка дучар итәләр. Малайлар тәпи йөрергә өйрәнү белән капитан булып уйный башлыйлар. Мәктәптә укыганда да ир балалар диңгезче булу турында хыялланалар. Одессада диңгез тормыш үзәгендә.
Диңгез аларның тамакларын туйдыра, аларга шатлык һәм хәсрәт китереп тора. Мин кайтканда Татьяна апа белән Фатыйма әби чия чүпләп утыралар иде. Өйгә керү белән Татьяна апа зарланырга тотынды. Эдик иртәгә рейска китә. Сынау тапшырудан баш тарткан. Син аны үгетләп карамадыңмыни? Эшкә эләккәч, училищега кереп торуның кирәге булмас инде, дидем мин, Татьяна апаны юатырга тырышып. Минем өчен аның эшкә урнашуыннан укырга керүе артык, диде Татьяна апа. Хәзер бит Габдрахман дипломсыз бер нәрсә эшләп булмый. Безнең заманда укымаган кеше гарип кеше санында диярлек. Безнең Эдик кына шуны аңламый. Таня апа малайының гамсыз яшәүе турында озак зарланмакчы иде. Капкадан әтисен ияртеп, Эдик кайтып керде. Таня, малайыбызны озату хөрмәтенә әзрәк бәйрәм ясап алыйк инде, диде Эдикнең әтисе. Ат азгыны тайга иярә. Сингел шул якны гына кайгыртып йөрисең, диде Фатыйма әби. Әни, зинһар тавыш куптарма. Ул сабый түгел. Аның үз акылы үзенә җиткән. Таня апа ашыгып табын әзерләргә кереште. Сергей, син Эдикны укырга кер дип үгетләп карамадыңмы соң? Мин киләсе елга керәм, диде Эдик, әнисенең сүзен бүлеп. Быел мин сынау бирә алмаячакмын. Улым, син инде ул якны тырыштыр, диде Эдикнең әтисе. Син үзең менә надан булсаң да гел җитәкчелектә генә утырасың, диде Фатыйма әби. Нишләп мин надан булыйм, диде Эдикнең әтисе. Мин бит индустриаль техникум бетердем. Эдик, капитанлыкка күтәрелә алсаң, укымасаң да ярый. Гомер буе капитан сеңлесе булу турында хыялланам. Галя безнең сөйләшкәнне тыңлап тора иде. Улым, эчүдән, хатын-кызлардан саклан. Әтиеңнең тормышы гыйбрәт сиңа, диде Фатыйма әби, насихат бирү тәмам кызып җиткәч. Әни, балалар алдында юк сүз әйтеп утырма инде, диде Таня апа. Шушы балалар кебек чагымда мин 2 бала анасы идем. Безнең заманда баланы 30-га җиткәнче чәйнә башатмыйлар иде, диде әби. Бу гаиләдә Фатыйма әбигә Таня апа гына каршы әйтә ала иде. Хәзер әбинең тәнкыйтен җавапсыз калдырдылар. Табын әзерләнеп бетте. Без өстәлгә якынрак килеп утырдык. Эдик, син ничек турыдан-туры пароходка эләгә алдың, дидем мин. Тарихта мондый хәлләрдә очрый икән, диде Эдик елмаеп. Россия дизель электроходына радиотехник кирәк булган. Штат буенча радиотехник тоту каралмаган. Мине шунда электрик итеп урнаштырдылар да радиотехник эшен башкарырга куштылар. Нигә Габдрахманнан яшерәсең? Нинаның әтисе ярдәм итте дип әйт инде, диде Галя. Эдикнең алай тиз эшкә урнаша алуының сырын ачып. Барыбер башта училищега урнашырга кирәк иде. Дипломың булмаганга электриклыкка гына алганнардыр, диде Таня апа. Элекченнән дә шулай иде ул. Хәзер һәр дипломлы кешене югарыга күтәрү гадәте бетеп килә. Бүгенге көндә белемеңне эштә куллана белүне таләп итәләр, диде Эдикнең әтисе. Күптән шулай кирәк иде. Соңгы елларда белеменнән бигрәк диплома белән мавыга башладылар, диде Эдик, әтисенең фикеренә кушылып. Әйе, андыйлар шактый, диде Эдикнең әтисе. Университеттан чыккач, синең швабра күтәреп, палуба юып биргәнеңне күрсәләр, авылдашларың нәрсә әйтерләр иде икән, диде Эдик миңа. Эшнең нинди дә почетлы, эшләмичә сорыкырт булып яшәүдән гарьләнергә кирәк, диде Таня апа, мине юатырга тырышып. Безнең заманда һөнәрнең кадерен беләләр иде. Хәзер кая карама профессор. Укыганнар күп, эш рәтен белүче юк. Шунлыктанмы элек җимешнең поты 1 тиен иде. Хәзер кадагы 10 тәңкә, диде Фатыйма әби. Әни, син кеше сүзеннән гаеп табарга гына торасың. Сезнең заманда җимешне байлар гына ашаган. Хәзер һәркем җимешсез өстәл янына утырмый, диде Таня апа. Әби дөрес әйтте. Галя әбисенең фикеренә кушылды. Безнең заманда урта белемсез кеше юк диярлек. Кием салым, йорт җиһазлары һаман яхшыра, һаман күбәя. Тормыш яхшырган сайын кымсызлык арта. Элекке заман кешесе булай кымсыз булмагандыр кебек тоела миңа. Минем иптәшләрем кигән киемнәр элек патша хатыннарына да тимәгәндер бәлки.
Аларга андый киемнәр дә һаман аз күренә. Нигә шулай кымсызланалар икән? Галина, бу 17 яшьлек кызлар шиша торган мәсьәлә түгел. Эдикнең әтисе урыныннан кузгалып китәргә җыена башлады. Әтисе чыгып киткәч, Галя табынны җыеп, табак савыт юарга кереште. Таня апа безгә беседка эченә урын җәйде. Без ятак читенә барып утырдык. Уйлый башласаң, катлаулы да инде бу тормыш. Эдик чишенә башлады. Тырышып, тырмашып, һаман теләгеңне тормышка ашырырга омтыласың. Теләгеңгә ирешү белән канәгатьләнү урынына үзеңне алданган кеше шикелле тоя башлыйсың. Урнаша алсам, миңа башка бер нәрсә дә кирәкмәс дип йөри идем. Кулыма приказ кергәч, кинәт шатлыгымның зур булмаганлыгын аңлап алдым. Диңгезчелеккә эләксәм, дөньяда миннән дә бәхетле кеше булмас дип уйлый идем. Хәзер сизенәм, бәхетле булу өчен тагын нәрсәдер җитми. Эдикның кичерешләре миңа таныш иде. Ул да минем шикелле канатлы, зәңгәр су өмет өчен яши иде. Һәр кемнең бәхетле буласы килә. Ләкин минем өчен бәхет кесәдәге зәңгәр тышлы диплом да, кыйммәтле костюм да, хосусый Волга машинасы да түгел шикелле. Минем бәхетем эшкә ашырга теләмичә, һаман киләчәккә кача торган тылсымлы алсу теләк. Ул бияклектән ишетелгән торна тавышы шикелле моңлы, матур. Шул тавыш шикелле күзгә күренми генә уза торган яшерен тойгылар. Эдикларның бакчасы артындагы тыкрыктан 2 кеше сөйләшеп диңгезгә таба төшеп киттеләр. Одессага кайтучы пароход озын итеп гудок бирде. Таң алдыннан да Одессага ерак диңгезләрдән пароходлар кайткандыр. Мин аларның гудок тавышларын ишетмәдем. Икенче бүлек. Диңгез вокзалы тукталышында троллейбустан чыктык та тимер юл аша вокзал каршысындагы мәйданга үттек. Мәйданда пароходка билет көтүчеләр кайнашып йөриләр. Билет алырга өлгерүчеләр пристань капкасы алдында дулкынланып пароходка утырырга белдерү көтәләр. Юл азабы, гүр газабы дигәннәр борынгылар. Давыллар аша үтүне, мәрхәмәтсез чайкалу газапларын пассажир билет алырга чират торганда ук кичерә башлый. Ул сәяхәтнең һәлакәтсез тамамланысына ышана. Шулай булса да, диңгез бит, диңгезнең сине ничек каршылаячагын алдан кем белгән? Менә шушы билгесезлек диңгезгә чыгарга әзерләнүче кешенең күңелендә шым, кыбырсу уята, аны сафсатага ышанырга мәҗбүр итә. Портның капкасыннан керү белән причалда торучы зур ак пароход күренде. Шушы пароход Эдикны диңгезгә алып китәргә тиеш иде. Карапны юан арканнар белән тарттырып, причалдагы тимер пушкаларга бәйләп куйганнар. Аның җыйнак гәүдәсендә кузгалып китәргә җыенган чабыш аты омтылышы, көч, давыллар аша үтә алу мөмкинлеге. Россиянең торбасыннан быҗраланып төтен күтәрелә. Мачтадагы сигнал флаглары карапны тизрәк кузгалырга кыстап ашыктыргандай ярсып җилфердиләр. Достымны алып китәчәк пароходны күрү йөрәктәге түземсезлекне яңартып җибәрде. Тулпарат та ир егет күңелендә шушындыйрак хис уята торгандыр. Диңгезчелектән хәбәрдар булмасам да, Россиянең тышкы кыяфәтенә карау белән моның дәһшәтле дулкыннарга каршы торырлык, иң ерак диңгезләрне әйләнеп чыгарга сәләтле карап икәнлеген аңлап алдым. Пароход гомере кешенекеннән дә кыска. Иске карап тузып өлгергәнче үк, яңалар белән ярыша алмыйча аларга урынын бирә. Ул чакта Россия дизель электроходына 34 яшь иде. Өлкәнлегенә карамастан, бу карап үзенең беренчелеген яшьләргә бирергә исәпләми иде әле. Бу лайнер пароходчылыкның флагманы иде. Кузгалып китәргә 40 минут вакыт калган. Матрослар трюм капкачларына брезент каплап, су үтмәслек итеп ныгытып йөриләр. Борттан ачылган ишек аша эчкә эчемлекләр, сыер түшкәләре, зур-зур капчыкларга тутырылган ашамлыклар ташыйлар.
Карапның репродукторларынан музыка агыла. Без судны янына килеп туктадык. Күрәсеңме, Эдик, сине музыка белән каршылыйлар. Эшли алмам дип куркам мин, Габдрахман. Бергә эләгә алмадык инде. Бергә булганда без бирешмәс идек. Киләчәктә бергә урнаша алырбыз әле. Хәзергә пароходка эләгү кыйммәт, дидем мин Эдикне юату өчен. Белмим, булыр микән. Бергә хезмәт иткән чакны сагынам. Эдик тирән итеп сулыш алып куйды. Әниләр юксынырлар инде. Син вакыт табып баргалап йөр. Армияда чакта кайткач аларга ярдәм итәрмен. Йортны, ихаталарны караштырырмын дип өметләнә идем. Эшкә урнашу артыннан йөреп вакыт узды. Карап янына килеп җиткәч, башыбызны күтәреп бер тын карап тордык та, трапка басып, өскә күтәрелә башладык. Менә үзе теләп, каботажны сайлаган яр диңгезчесе безгә визит ясый. Трапның өске мәйданында Зеленовский янына керергә чират торганда очраган җирән чәчле диңгезче тора иде. Аны тану белән ниндидер киеренкелек туды. Җирән матрос кадрлар бүлегендәге сөйләшүне исенә төшерде булса кирәк. Ул мине тагын үртәргә тотынды. Чит илгә йөзә торган судныга гына урнаштып тагын ялынып карамадылармы соң? Әллә монда белешергә генә килдеңме? Өченче бүлек. Нәкъ шушы минутта коридордан җиңенә 3 тасмалы шифрон таккан таза гәүдәле бер кеше килеп чыкты да матросны шелтәләргә тотынды. Тагын фәлсәфә сатасыңмы, Вахтенный? Вахтыда торганда базар ясама дип, мин сине ничә кисәттем инде. Хәзер мин сиңа выговор бирәм дә вахтыдан куам. Матрос акланырга тотынды. Юк, иптәш өлкән штурман, мин сөйләшмәм. Мин аларның документларын тикшерә идем. Эй, гражданин, удостоверениең кайда? Вахтенный Эдикка таба кулын сузды. Миңа удостоверение бирмәделәр әле. Пароходка баргач, менә шушы кагазны күрсәтерсең диделәр. Эдик кадрлар бүлеге биргән приказ кагазын матроска сузды. Пароход түгел, дизель электроход, диде матрос, шапырынырга яратучыларга хас ясалма өстенлек белән. Приказ кагазын карады да кире Эдикка кайтарып бирде. Матай, монда сөйләшеп торырга ярамый. Кая баргасың? Бу кагазны кемгә күрсәтергә? Белмим, кымачаулап торма. Матай кореш, соңгы мәртәбә әйтәм. Матрос эшне җиренә җиткереп, гадел башкаручыга охшарга тырышып азаплана иде. Яныбызга машина маена буялган кеше килеп туктады. Вахтыда торучы аңа таба борылды. Пычрак киемнән пассажирлар палубасына чыкмаска дигән приказ сиңа кагылмыймыни? Судны пычратып аяк астында уралып йөрсәң, мин сине бик тиз тәртипкә утыртырман. Матрос өлкән штурманнан алган шелтәне тизрәк кайтарып бетергә ашыга иде. Эй, калаятәш, вахтыга сине куйганнар икән. Мин сине һаман гальюн тазартып йөри дип уйлыйдым. Майлы киемле диңгезче безнең якка борылды. Сез кадрлар бүлегеннәнме, егетләр? Мин үземне алыштырырга килүче мотористны көтәм. Эдикның моторист түгеллеген белгәч, безне алга идәде. Әйдәгез, приказ тапшыра торган җирне күрсәтәм. Без коридорга керә башлаган идек, җирән матрос каршы төште. Әйттем бит, коридорны пычратып, монда чуалып йөрмә дип. Эй, салака, давай кагазларыңны. Эдик приказ кагазын матроска сузды. Матрос миңа таба борылды. Ә синең приказың кая? Мин дустымны озатырга гына килдем. Озатышып йөрергә судны вокзал түгел. Давай, дуй, ишкын моннан. Ул күзе белән өлкән штурман киткән якка карап алды да пышылдап өстәде. Хәтерең калмасын, кореш, служба. Ишеттең? Чифт ничек аждахалана. Монда дисциплина. Чтобы подавились дисциплиналары белән. Өлкән штурман трап яныннан китсен дә, мин сине кертермен. Рәхмәт, дус кеше. Былай да минем аркада шелтә алдың. Яңадан уңайсыз хәлгә куясың килми. Сау бул, Эдик. Хәерле юл. Эшеңдә уңыш телим. Без Эдик белән кочаклашып саубуллаштык.
Причалга төшкәч, карап янына җыелган халыктан читкәрәк китеп, төяргә әзерләп куелган мичкәгә менеп утырдым. Яңа эштә Эдикне нинди коллектив, нинди маҗаралар көтәдер инде. Ул да җирәнчә шикелле зарланып сөйләшә башламаса ярар иде. Эдик белән без аерылышабыз. Чит шәһәрдә хәзер бер үзем калам. Уйлап карасаң, яшәү кавышу белән аерылышудан тора. Һәр иртәдә көн белән кавышсаң, кичен аерылышасың. Ай белән, ел белән, гомер белән дә шулай. Теге шифронлы кеше чыгып, вахтада торучы матроска нәрсәдер әйтте. Матрос утырырга рөхсәт ителми дигән белдерүне шишеп алды да, коридорга кертеп яшереп куйды. Радиодан карапка керү башланганлыгы турында белдерү ясадылар. Причалдагы кешеләр дәррәү трапка омтылдылар. Алар кысылышып өскә күтәрелә башладылар. Җирән матрос аска төшеп, трапка килгән кешеләрнең билетларын тикшерергә тотынды. Аңа вахтада торучы штурман ярдәмгә килде. Браздан Пирс бөтенләй бушап калды. Дөнья мәшәкатеннән качып, диңгез буе курортларында үскән пальмалар күләгәсенә ашыгучылар хәзер ак пароходның палубасында иделәр. Көндәлек тормыштагы кысынкылык кинәт юкка чыкты. Пароход палубасына эләккән һәр пассажир үзен җил-давыл белән көрәшеп океан гизәргә, кеше аягы тимәгән яңа атаулар ачарга чыккан диңгез флибустьеры итеп сизә иде. Алда зәңгәр хыял, маҗаралар, яңалыклар. Диңгез һавасы ургылып үпкәгә керә, канга эләгеп тәнгә тарала. Шушы һава һәр тиенен санап яшәгән саранны да иртәгесе турында кайгырта белмәүче юмартка әйләндерә. Палубага менгән сәяхәтчеләр зата килүчеләргә кул булгарга да онытып, дизель электроходның ресторанына юнәлделәр. Администраторлар ни эшләргә белмичә аптырап беттеләр. Кая карама кеше, коридорлар, палубалар, каюталар пассажирлар белән шыгрым тулы. Судно гудок бирде. Дәхшәтле тавыш озатырга килгән кешеләрнең баш очларыннан агып узды да, шәһәр кырылмаларына бәрелеп, портка кире әйләнеп кайтты. 5нче гудоктан соң карапның трабын күтәрделәр. Күперчектән капитанның боерык биргән тавышы яңгырады. Матрослар карапны, Пирска беркеткән юан бауларны бер-бер артлы сөйрәп алырга тотындылар. Борт белән Пирс арасында су сызыгы күренде. Карапның борынынан асылынып төшкән юан чылбырлар хәрәкәткә килде. Якорь судан чыгып өскә күтәрелде. Карап белән Пирс арасындагы су тасмасы һаман киңәя. Диңгез яры, пакгаузлар, портал краннар барысы да урыннарында калды. Карап белән причал арасында су һаман киңәя. Карап торбасы һавага бөркелдереп төтен бөҗралары томыра башлады. Койрык астында су кайнарга тотынды. Ак карап ашыкмыйча маяк ягына борылды да, салмак дәхшәт белән диңгезгә чыгып китте. Зәңгәр су чиксезлектәге ак нокта һаман кичерәя. Браздан ул офыкка кереп югалды. Йөрәкне югалту тойгысы әрнетеп алды. Минем якын дустым карапка утырып китеп барды. Әйтерсең, карап үзе белән минем хыялларымны ияртеп алып китте. Миңа шундый яман су, шундый күңелсез иде. Дүртенче бүлек. Эдикны озаткач, Таня апа белән Фатыйма әби мине үз уллары кебек хөрмәтли башладылар. Бу семьядагы кунакчыллык әкренләп уңайсызлану хисе тудыра башлады. Мин аларга ярдәм күрсәткәнем, файда иткәнем юк.
Киләчәктә дә белмим, яхшылык эшләп булырмы, юкмы. Алар мине һаман үз балаларыннан артык итеп тәрбиялиләр. Торган сайын минем бурычым арта, алган әҗәтем күбәя кебек тоела иде. Мин түзмәдем, иртәгә рейска китәм дигән булып, чемоданымны алып Тулай торакка киттем. Тулай торакта урын юк иде. Ялынып сорагач, администратор сәгать 11-дан соң кунарга килергә рөхсәт итте. Сәгать 11 тулгач, дежур торучы хатын Тулай торакның капкасын бикләп керде. Урынсызлар номердагы буш ятакларны тикшереп чыктылар. Ятак таба алмый калучылар су кайнатып торган бүлмәгә юнәлделәр. Тәҗрибәлерәкләр кием үтүкләү өчен куелган өстәлне, идәннең түр-як урыннарын яулап өлгергәннәр иде. Кайбер егетләр асларына салырга матрас та тапканнар. Башкаларның нәрсә эшләүләрен күзәтеп йөри торгач, мин урынсыз калдым. Бусага янындарак бераз буш җир бар иде әле. Мин шул урынга барып утырдым да, кесәмнән газета алып идәнгә җыя башладым. «Хиба так можно?» – диде почмакта яткан диңгезче. «Синең аша атлап йөрәячәкләр бит. Кил, менә монда ят. Күңелең киң булса, урын тар булмас». Ул иптәше янына кысылып, стена кырыеннан миңа урын бирде. «Син дә эшкә урнашып кына азапланасың әллә?» – дидем мин, башымны егетнең бүкләп салган күн куркысына терәгәч. «Юк, мин күптән эшлим. Ничек монда эләктең соң?» «Ялда идем. Минем танкер ай ярымнан гына Одессага кайтачак. Шуны көтәм». Сөйләшә торгач, без танышып та алдык. Егет Сергей исемле иде. Ул пароходчылыкның иң яхшы танкерында Донкерман булып эшли икән. Донкерманның нинди эш башкарганлыгын сорарга кирәк иде дә, үземнең яр күсесе икәнлегемне фаш итүдән куркып, андый сорауны бирмәскә булдым. Яшь кешенең йокысы түшәк сорамый. Бераздан кубовой идәнендә үзара ярышкан, шашынып гырылдаган тавышлар гына ишетелә иде. Беренче мәртәбә күземне ачып җибәргәндә, бүлмә эче дөм караңгы иде. Кысынкылыктан, һава юклыктан изрәгән кешеләрнең гәүдәләрен аралап, ишек ягыннан түргә таба бер шәүлә кыймылдап узды. Коридорда дежур торучы хатын кемнедер ялварып үгетли. «Ят инде, яхшы түгел, ят! Хатын кеше шушылай кыланамыни? Малайларны уятасың бит. Төн уртасында тавышлана дип, Куриненкага барып эләкләүләре бар. Зинһар өчен ят!» Куриненка ише тыл күселәренә сугыш вакытында мин итегемне сөртә идем. Давай, Куриненканың үзен. Беләм, Лиза апа, сугыш вакытында син күпләрне биеткәнсең, только шаулама, морякларны уятасың. Аларның иртәгә эшкә барасылары бар. Ял итсеннәр, шаулама, яме? Итсеннәр, гөлкәйләрем, итсеннәр. Алтынкайларым йокласыннар. Куриненканы себеркеләп урыныннан куып чыгарсалар, минем чибәркәйләрем диңгезгә чыгып китәчәкләр. Аш йөриләр бит алар, ялаңач йөриләр. Эх, дөрестлек кайда? Әйдә, Лиза апа, әйдә. Мин сине чишендереп яткырыйм. Әйдә, тавышланмыйча гына кирип ят. Шыгырдап ишек ачылып ябылды. Лиза апаның соңгы мәртәбә кычкырып әйткән тавышы ишетелеп китте. Коридорда тынлык урнашты. Төнге тынлык. Сергей да уянып, коридордагы тавышны тыңлап ята иде. «Лиза апа шаулый», диде ул. «Кем ул, Лиза апа?» «Тулай торакны җыештыручы хатын. Сугыш вакытында аның ирен, 3 улын фашистлар тотып басканнар. Шул кайгыдан мескен кай вакыт шешәгә караштыргалый. Куриненканы тетеп салды, ул аны яратмыймыни? Резервта утыручыларның зарларын ишетеп тора бит ул. Диңгезгә чыга алмауларын алар Куриненкадан күрәләр. Лиза апа бик йомшак күңелле, юмарт хатын. Бер мәртәбә бишләр, ярда калган диңгезчеләр Лиза апага Куриненка Дюк Ришелье һәйкәлен юарга кушты. Менә 25 сум аванс, калган 75 сумын юып бетергәч, Куриненканың үзеннән алырсың дигәннәр. Алай алдан акча биреп куйгач, ышанган инде мескен. Баскычка басып һәйкәлне әйбәтләп юган, юып бетергәч, кадрлар бүлегенә калган акчасын сорарга килгән. Куриненка: «Минем андый боерык биргәнем юк, боерык биргән кеше үзе түләсен» дигән. Лиза апа профсоюзга барып әйткән, аңа 75 сумны каяндыр табап түләгәннәр. Ә Куриненка гомергә аның дошманы булып калган. Психологик җайланыш кеше табигатендәге бик кызыклы нәрсә. Әдәм баласы кешенең яхшымы, яманмы икәнлеген чамаларга тырыша. Бәйләү өчен озак күзәтергә, аның тырышлыгын, эш белүен, башкаларга күрсәткән мөнәсәбәтен тикшереп чыгарга кирәк. Ләкин тормышта бу ысул кулланылмый.
Кемнең кем икәнлеген беләсе килгән кеше турыдан-туры коллектив биргән бәягә карый. Шул бәягә ышана. Коллектив сине яман кеше итеп тапса, башкалар синең яман ягыңны гына күрә башлыйлар. Яман кешенең яхшылыгы күренми, күренсә дә искә алынмый. Психологик җайланыш нигезендә яман кеше яхшылык эшли алмый. Киресенчә, җәмәгать фикере сине яхшы дип тапса, синең начарлыкларың күренми үтә. Эшли башлагач, психологик җайланышка бирелмичә, Курененконың кем икәнлеген аңларга тырыштым. Кадрлар бүлеге начальнигы вазифасының эре һәм вак якларын тигез күреп, эшен җиренә җиткереп эшли торган уртача сәләтле, начаррак холыклы бер кеше иде. Диңгезче халкы шаярырга ярата. Шаяра белү сәләте һәр кемдә булмаганлыктан, аның нәтиҗәсе еш кына елау белән дә беткәли. Озак резервта утырып алҗыган бер егет Курененконың адресын белеп алганда, шәһәрнең төрле почмакларына белдерү кагазьләре элгән. Суыткыч сатыла, алырга теләгән кеше сәгать кичке 7дән соң Свердлов урамы 18нче йорт, 8нче квартирага килеп белеш ала. Ул чорда нәкъ суыткыч юк чак иде. Одессалылар сату алуга ифрат әвәс халык. Сатыласы суыткычны белешергә килүчеләр тамам теңкәсенә тиеп, нервларын какшатып бетергәч, Курененко милиционер чакырырга мәҗбүр булган. Бишенче бүлек. Кубовой бүлмәсендә кунып яши башлаганга 2 атнадан артык вакыт үтте. Бер көнне иртән Сергей белән юыну бүлмәсеннән чыгып килә идек, безне Лиза апа туктатты. Сережа, син һаман Кубовойда кунасыңмы? Шунда кунам, Лиза апа. 6нчы номерда 2 койка бушый. Тизрәк урнашырга тырышыгыз. Без 6нчы бүлмәгә ташландык. Тәрәзә янындагы ятак өстендә ачык чемодан ята. Чемоданның хуҗасы ябык йөзле, озын чандыр, диңгезче, тумбочкасын, матрас асларын актарып, калган әйберләрен чемоданына тутырып азаплана. Егет карават белән стена арасына кысылган галстугын тартып чыгарып, әйберләр өстенә ыргытты да, чемоданының капкачын ябып безгә таба борылды. Финителя комедия, диңгез чакыра. Иртәгедән лимонлы-бананлы Сингапурга карап, винтка милләрне урый башлыйбыз. Егет чемоданының авырлыгын чамалап карады. 3 ай эшсез утырдым. Җитте. Тәнемә сеңгән диңгез тозы бөтенләй чыгып бетте. Җибәрмәсәләр, Курененконы чәйнәп йотар хәлгә җиткән идем. Нинди суднога билгеләделәр? Диде Сергей. Кремль танкерына. Браз картырак, әмма аның рәисләре әйбәт. Тизлеге 9 узел. Кулай судна. Сингапурга җиткәнче кесә тулы валюта җыела. Сергей диңгезченең сүзен бүлде. Резервка ничек эләктең? Отпускадан соң. Инспектор минем урынга бер инвалидны утырткан. Йөзү эшенә инвалидларны да алалармыни? Дидем мин гаҗәпләнеп. Алалар шул. Үзе булай үгез кебек таза егет ул. Аның кулы кадрлар бүлегендә утыра. Шул кул егетне теләгән пароходына урнаштыра инде. Мин отпускада чакта инспектор минем урынга үзенең танышын утырткан дисәң, ни булган соң? Сергей диңгезченең сүзен мин аңларлык итеп әйтте. Егет җиңге белән битен сөртеп алды да, чемоданын күтәреп ишеккә таба юнәлде. Goodbye, мариманнар, диңгез чакыра. Сезгә дә тизрәк пароходка эләгүне телим. Сингапурда очрашырга язсын. Диңгезче бүлмә ишегеннән кирип килгән милиционерга бәрелә язды. Әллә чылбырдан ычкынганмы бу бәндә? Диде милиционер, посагынан атлап кергәч. Милиционерга Тулай торакның коменданты йөргән иде. Алар кешечә йөри беләләрмени? Дип өстәде ул. Комендант белән милиционер ишек кырыендагы караватны тикшерергә тотындылар. Мендәрне, матрасны күтәреп карадылар. Тумбочка эчендәге вак-төякне актка теркәделәр. Әйберләр кагазга теркәлеп беткәч, Лиза апаны чакырып нәрсәдер әйттеләр дә бүлмәдән чыгып киттеләр. Диңгезчедән калган мал. Лиза апа тумбочкадан чыккан сабын савытын, бритваны, теш щеткасын мендәр тышлыгына тутырды.
Милиционер белән комендантның тумбочкадагы әйберләрне карап, акт төзүләре мине шикләндергән иде. Милиционер чыгып киткәч, борчылуым тагын да көчәйде. «Нинди кеше турында сөйлисез сез? Әллә урлашканмы?» – дидем мин Лиза апага. «Кичә кич машина астына эләккән егет турында», – диде Лиза апа. «Монда урнашканчы ул летчик булган». Бу хәбәр урын табылу шатлыгын җимереп ыргытты. Сергей дә шомланган иде. Үзе ташланмагандыр бит? Юк, ташланмаган. Исерегрәк булган диләр. Шул каһәр төшкән аракы инде. Сергей хәлакәткә очраган егетне кызганып куйды. Мин мәрхүмне белә идем. Эше аркасында эшеннән чыгарылуы дөрес. Монда да бар тапканын аракыга тотып бетерде. Тавышламыйча йөргән кешенең салавына каршы килмиләр бит бездә. Тыныч табигатьле, сабыр кеше иде. Нәтиҗәсе менә шушы. Соң вакытта аракыга акча таба алмагач, спирт катнаштырып ясаган төрле дару эчә башлаган иде. Үлгән кеше урынында йоклаячагымны уйлап, мин шикләнә башладым. Ятак хуҗасының мәйет булуы һәр әйбергә, хәтта бүлмәнең һавасына кадәр сеңеп калган кебек тоелды. Сиздермәскә тырышсам да, Сергей минем кичерешләремне абайлап алды. «Шикләнсәң, әнә теге ятакны ал?» «Юк, шикләнмим», – дидем мин. «Табигый хәл бит». Лиза апа ятакка яңа җәймә җәйде. Мендәр тышын алыштырды. «Одеялны алыштырмыйлармы ни монда?» Лиза апа минем нәрсә әйтергә теләгәнемне аңлады булса кирәк. «Матрасы да бик тузган икән. Туктале, мин сиңа яңаны кертим», – диде. «Әллә күлмәкләребезне юып алабызмы?» – диде Сергей. «Чиста җәймә өстенә керләнгән киемнән ятасы килми». «Мин керү беләм. Таз табып булса 5 минутта юып алырга була», – дидем мин. Сергей таз эзләгән арада мин шәһәргә чыгып кер сабыны сатып алдым. Укыганда керләремне мин үзем юа идем. Ир-ат юган кернең хатын-кыз кере белән ярыша алмавы турында сөйләп торасы юк. Сергейнең кер юганын күргәч, бу фикердән ваз кичәргә туры килде. Ул хатын-кызлар шикелле озак ышкып, күбекләндереп уа да борып сыга. Селеккәләп, бүкләнгән җирләрен язылдыргач, тагын уарга керешә. «Әллә син кер ю мәктәбендә укыдыңмы?» «Нужа мәктәбе өйрәтте. Моряклар белән монахлар гомер буе керләрен үзләре юалар. Кер юа белми торган кыз туры килсә, өйләнгәч, аны да өйрәтәчәкмен». «Юа белә торганы туры килергә язсын инде. Чисталык, матурлык белән бер тигез бит ул. Чисталык хатын-кыздан күбрәк сорала. Диңгезчедән дә аз соралмый шул. Мин күптән сынап йөрим. Ялкаулык белән шапшаклык бергәрәк яшиләр». Керләребезне юып, кубовой бүлмәсенә киптерергә элгәч, шәһәргә барып мунча кереп кайттык. Безнең белән бер бүлмәдә яшәүче диңгезчеләр җыела башлаганчы, без эшебезне бетереп, урыннарыбызга менеп ятарга өлгергән идек инде. 6-нчы бүлек. Башлап, түр почмактагы урынны биләүче диңгезче кайтты. «Ятак хуҗасының кая киткәнлеген беләсеңме?» – диде ул минем яныма туктап. «Беләм. Белгәч, кибеткә барып кайтырга кирәк. Мондый урынга болай гына ятарга ярамый. Мәрхүмгә поминка ясарга кирәк. Бер уңайдан яңа урын мәҗлесе дә булыр». «Соңга калдың, кореш», – диде Сергей, урыныннан күтәрелеп. «Без мәҗлесне үткәрдек инде. Миннән башка уздырылганы хисапка алынмый. Мин бит бу бүлмәнең коменданты. Давай, кореш, көттермә». Сүзне шаяруга бирергә ашыктым. Комендант кадәр комендантны гадисе белән генә канәгатьләндереп булмас. Бераз көтсәң, ашамлыкны рестораннан китертербез. Шарапларны Франциядән кайтартыкмы, Испаниядәнме? Комендант җавап бирергә өлгерә алмый калды. Бүлмәгә минем караватка каршы куелган ятакның хуҗасы кайтып керде. «Изге урын буш тормый, диләр. Менә ошошының ятагын да биләгәннәр». Диңгезче Сергейне танып алды. «Син бу бүлмәгә эләккәнсең икән? Боцман Жора, бакшиш. Сорамадымы соң?» Сорады. «Без бирергә риза булдык.
Йөнле ресторан таба алмаганлыктан гына тора. Игорь, син комендантның күңелен күрергә ярдәм итәрсең инде, диде Сергей. Ул якны ачыклагансыз икән. Жора сездән биографиягызны сөйләтә башлаячак, диде Игорь. Монда урнашкан кешеләрдән ул ясак җыя, биографиясын сөйләтә. Шуннан соң гына бүлмәдә яшәргә рөхсәт итә. Булардан биография сөйләтеп торасы юк. Синең танышларың салакалар. Жора шишенә башлады. Жораның аягында хатын-кыз оягы иде. Ул аны салып, карават башына элеп куйды. Хәзер хатын-кызлар оягы модага кирдемени? Сергей Жора салган оякны тотып карады. Кан тамырлары бүртенгәнлектән. Пластик ояк урынына кия торгандыр, дидем мин. Артык кызыксына башласагыз, Жора сездән патент түләүне сораячак, диде Сергейнең танышы. Безнең кызыксынуыбыз Жораның базарын күтәреп җибәрде. Ул аякларын одеял астына яшерде. Яңа квартирантларның салак икәнлекләре әллә каян күренеп тора. Мондый оякның файдасын салакалар гына аңлый алмый. Безнең Жора бик сәләтле рационализатор, диде Игорь. Әйт әле, ояк киеп йөрүдән син ай сайын ничә сумлык файда чыгарасың? Ярты литр куйсалар сөйлим, диде Жора елмаеп. Жора гел хатын-кыз оягы киеп йөри. Үкшәләре бармак турылары тикшелгәч, тузган җирен кисеп ташлый да, башын бөкләп тагын кия. Тикшелгәч тагын кисеп ташлый да, кунычын баш итеп кия. Ул безнең шикелле. Ояк баш юып интекми, ямап та азапланмый. 5 кием ояк баш урынына аңа бер ояк җитә. Син бу турыда газетага мәкалә яз, диде Сергей. Язмыйм, серемне башкаларга ачасым килми. Ә сез получкадан миңа бер яртыны утыртырга тиеш булырсыз. Ярый, утыртырбыз, дидем мин. Безнең тизрәк пароходка эләгүебезне телә. Син, кореш, кайсы пароходта йөздең, диде бүлмә коменданты Сергейга. Апшырында. Капитаныгыз Бакшеев, өлкән механикыгыз Каратаевмы? Син аларны каян беләсең? Мин, кореш, пароходчылыктагы бар кешене беләм. Кешеләрне генә түгел, пароходларда тәртип нинди икәнен, нинди җитешсезлекләр барлыгын барысын да беләм. Кара әле, дус кеше, синең начальник итеп куярга кирәк икән. Син начальник булсаң, безне бер көндә пароходка урнаштырып куяр идең, диде Сергей. Эшли алмас иде дисезмени? Училище бетергән булсам, мин әллә кайчан капитан булыр идем. Кызлар белән танышканда, син былай да, мин капитан дип мактанасың ич, диде каршы ятактагы егет. Жора аны ишетмәмешкә салышып, тагын миңа таба борылды. Ә син кайда эшлисең? Куэн-Мэрида, диде Игорь. Нормандия яңганнан соң ул Куэн-Мэрига күчкән. Хәзер аңа ул лайнерда ашамый башлаган. Францның төзелеп беткәнен көтеп резервта утыра. Жора минем урындык артына эленгән чалбарыма, терсәкләре тишелгән җиңе кыскартылган яшькелт күлмәгемә күз салды. Як, бу егет диңгез җилен иснәп карамаган әле. Син кайсы инспектор карамаганда, кореш? Зеленовскийда. Визаң ачык түгелмени? Нинди виза ул? Дидем мин аңламыйча. Әйттем бит, бу егет тозлы җилне иснәп карамаган әле дип. Визаның нәрсә икәнлеген дә белмәгән кеше белән сөйләшеп торуның ни файдасы барсың дигәндәй, Жора борылып ятты. Бүлмә эче тынып калды. Сергей белән каршы ятактагы диңгезче бик тиз йокыга киттеләр. Аларның тирән итеп сулыш алганнары ишетелә башлады. Жора урыныннан торып, яныма килеп утырды. Каватажда эшләп яшәп булмый. Син, кореш, тизрәк виза оформлять итәргә тырыш. Эш партия членыннан рекомендация ал. Эшләгән җиреңнән партия җыелышында расланган характеристика сорап, кадрлар бүлегенә тапшыр. Шуннан соң сиңа махсус анкета бирерләр. Шул анкетаны тутырып, автобиографияңны язып тапшырганнан соң, чит илгә йөзәргә рөхсәт итү мәсьәләсе әкренләп карала башлар. Ялгышкансың син, кореш. Эшкә урнашканчы виза алу кирәк иде. Жора нәсихәтен сәйер итеп тамамлап куйды. Тартырга бармы синең? Юк, мин тартмыйм.
Әллә эчмим дә дип әйтергә телисеңме? Эчмим дә? Беләсеңме, кореш, әгәр чын диңгезче буласың килсә, аннан ерагырактыр. Жора Сергей ягына ымлап күрсәтте. Ул миңа ошамады. Ә тегесе? Ул Игорь ягына ымлады. Читтән торып училищеда укый. Андыйлардан чын диңгезче чыкмый. Минем 100 мәртәбә сынап караганым бар. Андыйлар теориядан ары китә алмыйлар. Ниндиләрдән чыга? Диңгезче озын буйлы, шат күңелле, һәр даим кызмача булырга тиеш. Башны йомшак мендәргә салып, чиста җәймә астында ятуы шул кадәр рәхәт иде. Жораның каботаж белән куркытуы да, узган төннәрне шушы урында яткан кеше язмышы да тәннең изрәвенә кымачаулый алмады. Җиденче бүлек. Күзем артқы урындыкка эленгән күлмәккә төште. Сергей миңа кадәр торып, кичә юган күлмәкне үтүкләп өлгергән иде. Юып үтүкләгән кием кисәм, күңелем күтәрелеп китә, диде Сергей. Мин дә урынымнан торып киенә башладым. Бүген дә пароход тутыгын чистартырга җибәрсәләр, тагын пычранабыз, дидем мин. 4 ай буе бер мәртәбә эшкә бармадым, диде боцман Жора. Инспектор янына кіріп теркәлеп чыгам да, Ланжерон пляжына кояшка кызынырга китәм. Резервта торучы капитаннардан да эшкә кушмыйлар. Сине дә шуларга тиңли торганнардыр бәлки, диде Сергей. Резервка куйганнан бирле көн сайын эшкә җибәрәләр. Мин бер мәртәбәдә эштән кала алмадым, дидем мин. Җибәрми нишләсеннәр? Сукыр чебен шикелле эшкә билгели торган вакытка туры китереп йөргәч, диде Жора мактанып. Мин бригадалар җыелып бетмичә кермим. Без урамга чыктык. Потёмкин баскычыннан күтәрелгәндә, боцман Жора безне куып җитте. Ашыкмагыз, миңа ярып керсәгез, сез дә бүген ял итәчәксез. Баскычта менгәч, уңга борылып бераз бардык та, кадрлар бүлеге каршысындагы эскәмиягә барып утырдык. Диңгезчеләр ишектән кирип китәләр дә, бик озак чыкмый торалар. Сәгать 9-лар тирәсендә эшкә билгеләнгән бригадалар бульварга чыктылар. Сергей урыныннан торды. Әйдә керик, соңга калмаска кирәк. Ашыкма, диде Жора. Тагын бер бригада чыгарга тиеш. Шулар чыкмыйча керергә ярамый. Бираздан кадрлар бүлеге ишегеннән тагын бер төркем диңгезче чыкты. Алар без утырган эскәмия яныннан шаулашып узып киттеләр. Хәзер керергә була. Жора урыныннан күтәрелде. Соңга калып килгән өчен шелтәли башласалар, каршы әйтмәгез. Башыгызны еп тик торыгыз. Кадрлар бүлегендә эшләүчеләр шундый кешеләрне яраталар. Кеше алдында башы еп, кимсенеп торуыңнан көне буе палуба чистартуың 100 мәртәбә артык, диде Сергей. Мин дә Жораның сүзен тыңлап, вакытына керми калуыма үкенә башладым. Коридорга кергәч, эшебез 3 ишек янында чиратка бастык. Кеше әз иде. Көтәргә туры килмәде. Ярты сәгатьтән мин инспектор Зеленовский кабинетында идем инде. Нигә соңга калып килдең? Бүген беренче мәртәбә мендәргә ятып йокладым. Вакытында уяна алмаганмын, дидем мин, башка сәбәп таба алмагач. Тагын бер мәртәбә соңга калып килсәң, мин сине резервтан төшерәм. Шелтәсенең миңа ярыйсы гына тәэсир иткәнлеген күргәч, инспектор тагын өстәде. Иди гуляй, болай соңга калып килергә сиңа иртәле. Сергей белән Жора мине урамда көтеп торалар иде. Күрдеңме? Акыллы кеше һәр вакыт шулай эшли. Көн безнең карамакта,
диде Жора. Соңгы мәртәбә, дидем мин. Синең соңга калып килүеңә бәлки күнеккәннәрдер. Мине резервтан чыгарып ташлый яздылар. Курыкканга куш күренә. Резервтан чыгарсалар, алар йөзәргә җибәргә тиешләр. Чыгарып карасыннар. Икенче көнне үк профсоюз кире урнаштырачак. Чыгармыйлар алар, куркытыр өчен генә яныйлар. Без диңгез буе бульварының каштаннары арасыннан ашыкмыйча гына Пушкин һәйкәленә таба юл тоттык. Һәйкәлне узып, опера театрына кадәр күтәрелдек тә, Дерибас урамын аркылы чыгып, Дәүләт банкы каршысына туктадык. Монда 50 тиенлек пирожки саталар иде. Мариманнар, дары савытларыгызны тикшереп карагыз әле. Кемнең күпме сармагы калган икән? Мин кесә төбендәге берничә җиз акчамны Жораның учына салдым. Сергей сузган тиеннәр арасында көмеш тә ялтырый иде. Жора учындагы акчаны берничә мәртәбә санап карады. 7 тиен җитми. Дары савытларыгызны тагын бер мәртәбә тикшерегез. Син үзеңнекен тикшермәдең бит әле, диде Сергей. Минем пороховницадагы соңгы дары бертеге тотылып беткәнгә атнадан артык инде. Палушкамны алу белән ресторанга илтеп тапшырам, диде Жора мактанып. Икенче палушкага кадәр диңгез җиле белән тукланасыңмыни, дидем мин. Чын моряк тамак турында кайгыртырга тиеш түгел. Ашау турында кайгырту буржуазия калдыгы. Врачлар ашауны ашказанына зарарлы диләр. Жора учына юмарлаган акчасын сатучы кызга сузды. 3 дәнә борчак бәлеше, синьорина. 7 тиен акчага җитми, диде сатучы кыз. 7 тиен өчен ваклашып, сүз көрәштерәбезме инде, синьорина? Швейцария банкындагы кредитымны алгач, 7 тиен өчен 7 сум 77 тиен процент түләрмен. Сатучы кыз кагаз тасмага тиреп, һәммәбезгә берәр пирожки сузды. Сигезенче бүлек. Без Сергей белән пирожкиебызны 2 кабыда юк иттек. Жора пирожкиның яртысын ашады да, калган яртысын сузып, капка төбендә яланып утырган мәчегә таба якынлаша башлады. Пес, кил җан кисәгемме, борчак пирожки аша. Жора, пижонланма, үзең аша, болай да тел өчен агына тиеп кала бит. Кычкырма, мәчене куркытасың. Жора пирожкига алданып, янына килгән мәченең аякларыннан эләктереп алды да, мискиннең гәүдәсе белән ботинкасын чистартырга тотынды. Нишлисең, фашист? Нигә мискинне интектерәсең? Сатучы кыз Жораның кулын борып, мәчене ычкындырып җибәрде. Хәзер милиция чакырам, живодер. Шаулама, синьорина. Төш вакытында мин бер шибәрле белән очрашырга тиешмен. Аның каршысына тузанлы ботинкадан барыйммыни? Жора кулындагы кисәген мәчегә ташлады. Мә аша, эшләп алдың, хәләл. Алай булгач, син ул леди белән очраш инде. Без Габдрахман белән Ланжеронга су кыйнарга китәбез, диде Сергей. Минем швартовка сәгать 4-тә. Хәзер мин сезне судка алып керәм. Бүген анда аерылышу процессын тыңларга тиешләр. Хохма инде, комедия. Кире бушлай. Андай процессны тыңларга судка көн сайын 5-тә утыручы мариманнар җыела. Юк, минем судка барасым килми. Кеше зарын тыңлап күңел ачу начар нәрсә ул, дидем мин. Мин дә кермим, диде Сергей. Әни белән бер туган апам, квартирамның ишеге ябылмый, шуны төзәтеп бирмәссеңме, дигән иде. Бакшиш булса, мин төзәтәм, диде Жора. Очрашу качмас, судка кергән чакта булыр. Әйдәгез, ишек төзәтергә. Бакшиш булмас шул, диде Сергей. Апам пенсия акчасына гына яши. Алай булгач, мин сезгә хохма күрсәтәм. Эш урманга качмый, теге карчыкка ярдәм иткән чакта булыр. Хәзер Дерибас урамына менәбез. Кичә шулай бишләр белән Дерибастан собор мәйданына таба бара идек, каршыбызга бер төркем туристлар килеп чыкты. Тиз генә тротуардан төштем дә, пассаж каршындагы йортның түбәсенә карап каттым. Бишләр дә миңа ияреп түбәгә бактылар.
Бер хатын сорады. Нәрсә бар анда? Түбә читенә басып, лунатик йөри. Япь-яшь кыз, үзе эчке күлмәктән генә, мин әйтәм. Хатыннар мине чорнап алдылар. Кайда ул? Кайда? Без күрмибез диләр. Әнә теге торба каплый. Хәзер килеп чыгачак дим. Без бераз көтеп торган булдык та китеп бардык. Собор мәйданы яныннан әйләнеп, кире пассаж янына төшсәк, урамга җыелган халыкны милиционер куып азаплана. Халык көтүе бүке ясап, троллейбусларны туктаткан икән. Әзрәк арттырасың да шикелле инде, диде Сергей. Минем бер дә андый хәлгә очраганым юк. Сез кызык ясый белмисез. Хохмасыз яшәү күңелсез. Эш тә эш, көне-төне эш. Күңелле итеп яшәп каласы килә. Әйдәгез, Ланжеронга барып кояшта кызынабыз. Кызларның иң чибәрләре шунда җыела. Ял итәргә килгән хатыннар белән танышасыгыз килсә, Аркадийга. Я булмаса, фонтанның 10-нчы станциясына алып барам. Аларда кесә тулы сармак. Ресторанда үзләре түли. Киттекме? Юк, китмәдек, диде Сергей кырт кисеп. Без Габдрахман белән ишек төзәтергә барабыз. Карл Маркс урамына җиткәч, без Сергей белән уңга борылып, Сабанеев күперенә таба юл тоттык. Жора кит тоту флотилиясе идарәсе алдында туктап калды. Жора тәҗрибәле диңгезче булса кирәк. Белмәгән нәрсәсе юк, дидем мин. Гоголь урамындагы йортның баскычында җир шары күтәреп торган атлантлар яныннан узганда. Чын биш. Андый диңгезчеләр көннәр салкынайгач пароходка утырып, берничә мәртәбә рейска барып кайталар да, калган вакытларын резервта уздыралар, диде Сергей. Йөзү турында сөйләшергә генә ярата ул. Жора ишләрне беләм инде мин. Ул синең белән танышты, күңел кылына чиртеп, синең нәрсә яратканлыгыңны чамалап алды. Пароходка эләгеп эшли башласаң, рейстан кайтканда ул сине каршы алачак. Одесса яңалыклары, дусларың турында бер тын ләштит саткач, ресторанга чакырачак. Сыйлыйсың инде шул сарыкыртларны, диңгезчеләрнең традициялары шундый. Диңгездән кайтучы ярдагыны сыйлый. Саранлык диңгезчеләрдә иң начар гадәт санала. Сергей артына борылып карады. Ишек төзәтү турында Жорадан котылу өчен генә сүз кузгаттым. Одессада бернинди дә апам юк минем. Булай булгач кая барабыз соң? Белмим. Эшсез йөрү дөньядагы иң газаплы эш. Мондый чакларда мин муеныма таш бәйләп диңгезгә чумарга риза. Шушы атнада карапка билгеләмәсәләр, валлаһи, авылыма кайтып китәм. Туйдырды. Түзәр хәлем калмады. Минем дә эшсез йөргән чакларда төшенкелеккә бирелгән вакытларым еш була иде. Бушлык шул килештырмый. Аның эчендә нәрсә булса да тула. Нишләргә белми йөргән кеше бер вакыт начар шөгыльгә юлыга. Табигать безгә Геркулес көчен, Әбүгалисина акылын биргән. Кулланмасаң, көч тә, акыл да, кырыган бире шикелле, шытып яфрак яралмыйча юкка чыга. Һаман укып тормасаң, университет биргән белем әкренләп онытылачак. Һаман эзләнмәгәндә теләк сүнәчәк. Алга бармаганда осталык, сәләт юкка чыгачак. Яшәүдә тукталыш юк. Теләктә, тырышуда хәрәкәтсезлек булырга тиеш түгел. Минем табигать биргән мөмкинлекләрне үзем белән кабергә алып китәсем килми. Аларны эшкә ашырып, киләчәк буыннарга тапшырып китәсем килә. Одесса китапханәсе турында мин күп ишеткәнем бар. Әйдә шуны барып карыйк, дидем мин. Сергей каршы килмәде. Сергейнең риза булуы мине канатландырып җибәрде. Китапханәдә утырган чакларымда мин үземне бәхетле, морадына ирешкән кеше итеп сизә идем. Фикер иясе язган китап үзе бер галәм. Андый китапны укыганда син бер юлы ике дөньяда яши башлыйсың. Китап битләрендә яңа дуслар, яңа дошманнар очратасың. Фаны дөньядан аерылып, шул китаптагы виртуаль галәмгә кереп китә алсаң, син бәхетле кеше. Андагы дусларың шатланганда, син дә шатланасың. Алар кайгырса, хәсрәт кичерәсең һәм яшисең. Китап укырга күнеккән кеше пошынып йөрми. Китап укый белгән кеше икеләтә бәхетле. Бүген нишләптер укыйсым килми. Әллә су кыйнырга гына барабызмы? Сергей туктап миңа карады. Укыйсың килмәсә, рәсемнәрен карап утырырсың. Китапханәдә рәсемле китаплар буламыни? Булмыйча, зур китапханәләрдә битләре бызау терисеннән ясалган борынгы фолиантлар да бар. Сәнгать бүлегендә барлык музейларның каталогларын табарга була.
Диңгездә йөзгәндә, туган илгә кайтасы килеп сагына башласаң, китап уку юандыра. Бер мәртәбә минем өлкән механик белән бәхәсләшкәнем бар. Ул әйтә, элек халык көнбагыш ярып, сагыз чәйнәп юанган ди. Хәзер шул сагыз урынына матур әдәбият укыйлар ди. Китапның фән, техника турында булмаганы су, буш, шуп нәрсә ди. Ул прагматизм дәлилләрен кабатлаган дидем мин. Әдәби китап безнең тойгыларыбызны тәрбияли, яшәргә, фикер йөртергә, яхшылыкны начарлыктан аерырга өйрәтә. Шунысын беләсем килә. Тойгыларың тәрбияле булып җитсен өчен күпме китап укырга кирәксең? Ким дигәндә 30-40 китап, дидем мин, бер дахи кеше сүзен исемә төшереп. Шулай әзмени? Әмма ләкин шул 30-40 дахи китапның исемен белү өчен гомер буе укырга кирәк. Бу фикер миңа бик ошый иде. Элек бик әйбәт күренгән китапларны кабат укып карасам, моны ничек укый алдым икән дип исем китә. Ни өчен алай ул? Кайбер китапны ничә кат укысаң да туйдырмый. Ни өчен туктаусыз кабатланып торган фикернең мәгънәсе югала икән, диде Сергей. Бер урында таптанып торуны табигать кабул итмәгәндер. Зур колонналы йортның фасадына элгән белдерүне укыгач эчкә кердек. Регистрациядә эшләүче кыз безгә уку билеты язып бирде. Тугызынчы бүлек. Китапханага керү белән минем тойгыларым сизгереләнеп китә. Шуңа күрәме, монда укылган китапның сүзләре мәгънәлерәк, әһәмиятлерәк булып тоела башлый. Кирәкле китапны табып укырга утыру белән андагы фикерләр хәтергә сеңә башлый. Акыл һәр очраган сүзне кабул итми. Башта ул әсәрдәге карашны тикшерә, аның белән бәхәсләшә, шул чакта хакыйкатьне чагылдырган фикерне генә сайлап ала. Бәхәс вакытында синең күңелеңдә яңа уйлар, яңа хисләр туа. Алар синең карашыңны киңәйтә, акылыңны тирәнәйтә. Шәхес буларак син үсәсең, ныгыйсың. Мәскәүдә укыганда мин 3 ел буе Старосат тыкрыгындагы тарих китапханәсенә йөрдем. Шуның залларында узган көннәрем тирән хатирәләр калдырганнар. Бераз карап йөргәч, китап бирүчедән Генрих Бёльнең «Хуҗасыз йорт» исемле романын сорап алдым да, 2нче каттагы бер кечкенә бүлмәгә кереп, почмактагы аулак урынга барып утырдым. Мин Генрих Бёль төзегән хыял дөньясында яши башладым. Миндә Габдрахман атлы кешенең диңгезче булырга йөрү дуамаллыгы да, шул ук вакытта китап чынбарлыгында яшәүче хыялый кеше дә. Хәзер минем яшәвем сюжет аша үтә. Әсәрдәге кешеләр шатлыгы мине дә шатландыра, аларның кайгысы минем дә йөрәгемне ачыттыра. Авторга кушылып мин дә азатлыкка, хакыйкатькә омтылам. Начарлык минем дошманым, яхшылык дустым. Шушыны аңлау, шушы хисләрне кичереп карау мине пакландыра. Тойгылар аша мин үземнең адәм баласы икәнлегемне аңлый башлыйм. Минем тормыш башкалар тормышына килеп тоташкан. Шуңа күрә мин ялгыз түгел. Бу дөньяда бер үзем яши алмаганлыгымны аңлаган минутларда мин кулыма китап алам. Урамга чыкканда җир йөзен йомшак август төне каплап өлгергән иде. Шәһәр өстендә йолдызлар җемелди, кайдадыр басынкы тавыш белән оркестр Штраус вальсын уйный. Шәһәр басынкы гына гөжли. Сергейдан сорадым. Монда утырудан тәм таптыңмы? Миңа андагы кызлар ошады. Гаҗәп, без йөргән җирләрдә мондый кызлар очрамый. Мондагылар бөтенләй икенче төрле. Кызларны шушыннан эзләргә кирәк икән. Монда билгеле интеллигентрак кеше йөри. Иртәгә дә килсәк, каршымда утырган кыз белән танышам. Көне буе аның күзе миңа укырга ирек бирмәде, диде Сергей. Диңгез буе бульварыннан тышкы рейдтагы пароходларның утларына карап бераз утыргач, тулай тракка кайттык.
10-нчы бүлек. Күнеккәч эш җиңеләя. Пароход палубасын тутыктан тазарту башта гаҗәп авыр эш иде. Тора-бара мин аны җиңелрәк эшли башладым. Иртәнге теркәлүгә килгәч, инспектор миннән сорады. Күнеге буламысың? Нишлисең? Башыңа төшкәч күнегәсең икән. Кичә кайда эшләдең? Орел пароходын тутыктан тазарттык. Бүген дә шул эшкә барасың. Мин ишеккә таба атладым. Инспектор мине туктатты. Ашыкма. Башта менә бу исемлеккә кулыңны куй. Мин шикләнә калдым. Нәрсә өчен? Анда язылган. Бүген кичке 4-тә политбүлек начальнигы белән очрашу булачак. Сезнең арагыздан кемдер жалобы язган. Белмисеңме, кем язганын? Юк, белмим. Беләсең, әйтәсең генә килми. Ул кешене мин барыбер фаш итәчәкмен. Инспектор исемлекне сузды. Мин үз фамилиямны табып кул куйдым. 15 кешелек бригада җыелгач, судно ремонтлау заводына юнәлдек. Безнең һәрберебезгә озын саплы чүкеч, кыргыч рашкетка тоттырдылар. Үлчәп һәммәбезгә тимер палуба бүлеп бирделәр. Без палубаны тутыктан чистартырга тотындык. Кемдер шагыйрь Шкулевның революциядан соң бик мәшһүр булган җырын сузып җибәрде. Мы кузнецы и дух наш молод. Сәгатьтән артык эшләп тәмәке тартырга утыргач, Жора безне үгетли башлады. Политбүлек начальнигы белән очрашканда авызыгызны йомып утырмагыз. Кадрлар бүлегенең законсыз эшләрен фаш итәргә кирәк. Ул барысын да белсен. Син үзең сөйләрсеңме соң? Диде Сергей. Сөйләм, нигә сөйләмәскә? 3-нче ай резервта утырталар дип әйтәчәкмен. Тоташ махинация. Курененкога кадәр бер мәртәбә эшсез утырган юк иде дип әйтәм. Аны урыныннан төшермичә резервны бетерә алмаячаксыз диячәкмен. Вот шулай. Очрашуга баргач күрербез, диде Игорь Матвеев. Кесе эшеннән йодрык күрсәтергә осталык җитә безнең. Начальство алдында без үзебезне башка чарак тотабыз. Ялагайлык безнең каныбызга сеңгән. Жора, шулай әйтергә вөҗданың җитәрме соң? Син бит күп дигәндә елына 3 айга диңгезгә чыгасың. Политбүлек начальнигы бу турыда белми дип уйлыйсыңмы? Диде Сергей. Ул мине белә, диде Жора мактанып. Моннан 5-6 ел элек безнең шикелле палуба чистартып йөри иде. Хәзер зур шишка. Төш җитү белән безне кайтарып җибәрделәр. Тулай тракта киемнәребезне алыштырдык та диңгез буе бульварына мендек. Диңгезчеләрнең культура сарае Потёмкин баскычы каршысындагы элекке генерал-губернатор особнягына урнашкан иде. Эчкә кергәч, очрашуның бакчадагы җәйге кинотеатрда булачагын әйттеләр. Сәгать 4-нче яртыда ачык һавадагы кинозалның барлык эскәмияләрен резервта торучылар биләгән иде инде. Сәгать 4 тулгач, сәхнә артыннан 5 кеше чыгып, кызыл эскәтер җәйгән өстәл янына килеп утырдылар. Залда тынлык урнашты. Кадрлар бүлеге начальнигыннан башка җитәкчеләрнең берсе дә миңа таныш түгел иде. Син буларның барысын да таныйсыңмы? Дидем Сергейга. Уртада утырганы политбүлек начальнигы Матуска. Аның уң ягында профсоюз председателе, сул ягындагысы Курененко, аңа янәшә комсомол комитеты секретаре. 5-нчесенең кем икәнлеген белмим. Сергей танымаган кеше урыныннан күтәрелеп сөйләргә кереште. Резервта утыручы диңгезчеләр таләбе буенча политбүлек начальнигы сезнең белән очрашырга килде. Сүз кадрлар бүлеге начальнигы иптәш Курененкога бирелә. Курененко резервта утыручылар алдындагы бурычларны санап китте. Ул бүгенге көндә Кара диңгез пароходчылыгында эшләүче кадрлар алдына 6-нчы 5 еллык план нинди бурычлар куйганлыгын аңлатты. Уңышлар чыннан да күп иде. Диңгез флоты көннән-көн үсә, техника һаман камилләшә, автоматика һаман өстәлеп тора. Техник революция диңгезчеләрнең белемен күтәрүне, тәртип ныгытуны катгый рәвештә көн тәртибенә куйган. Курененко әйтәсе сүзен кагаздан укый иде. Резервта торучыларның күбесе шушы мәсьәләләрне дөрес аңлап тырышып эшлиләр. Андыйлар үзләрен уңай яктан гына күрсәтәләр. Ләкин шушы уңай сыйфатлы кешеләр арасында тырышып эшләргә, белемнәрен үстерергә теләмәүчеләр, тәртип бозучылар да юк түгел. Бар. Мәсәлән, исемлекнең башында безнең бүлмәдәшебез Жораның исеме телгә алынды. Мин Жорага карадым. Минлек күренми иде анда.
11 бүлек. Курененкодан соң Баскомфлот председателе чыгыш ясады. Ул бассейн комитетының диңгезчеләр интересын яклауда нинди эшләр башкарганлыгын санап чыкты. Без һәр вакыт кадрлар бүлегенең эшен тикшереп торабыз. Ялны дөрес вакытында бирү, эш хакын дөрес законлы түләү, эшкә алу һәм эштән чыгаруның закон буенча эшләнүе безнең тарафтан даими контрольдә, диде профсоюз председателе. Комсомол секретаре сөйләп туктагач, политбүлек начальнигы урыныннан торды. Кадрлар белән эш итү турында күп сөйләнелде инде. Минем сезнең фикерне беләсем килә. Кемнең нинди сорауы бар? Ул сөйли башлау белән залда тирән тынлык урнашкан иде. Шушы тынлыкны бозып, күрше бинада өйрәнчек пианистның гамма алган тавышы ишетелеп китте. Бәлки кемдә булса чыгып сөйләр? Без бит резервта торучыларның сүзен ишетмәдек әле. Я кем башлый? Курыкмагыз. Аноним хат язарга курыкмыйсыз бит? Җитәкчеләр күренер алдыннан гына резервта торучыларның һәммәсе диярлек гөш килеп, әллә нинди кыю фикерләр әйтеп, Курененконы урыныннан төшерүне дауларга әзерләнеп утыралар иде. Орел пароходында эшләгәндә дә, Тулай тракта чакта да сүз гел шушы очрашу турында гына барды. Ул чакта диңгезчеләрнең һәрберсе кадрлар бүлегенең начар эшләве, инспекторларның гөрбиянлекләре, әйбәт пароходта эшләргә үзләренең туган тумачаларын гына җибәрүләре турында үлеп зарланалар иде. Шул ук кешеләр монда җыелгач авызларын йомып тик утыралар. Политбүлек начальнигы тагын бераз көтте дә, чыгып сөйләүче табылмагач, өстәл янында утыручыларга нәрсәдер әйтте. Алар урыннарыннан күтәрелеп, сәхнәдән төшә башладылар. Политбүлек начальнигы да аларга ярды. Аска төшкәч, ул үзен көтеп торучы Курененко һәм профсоюз председателе белән саубуллашты. Алар залдан чыгып киттеләр. Политбүлек начальнигы арткы скамьядагы диңгезчеләр янына килде. Синдә резервтамыны, Бальменко, диде ул Жорага. Эләгелде шул, Алексей Васильевич. 15 ел эшләп, 15 көндә резервта утырганым юк иде. 3нче ай кадрлар бүлегенең баскычын таптым. Туктагыз әле, иптәш Бальменко. Әле күптән түгел генә отпуск бирмиләр, арыдым, түзәр хәлем калмады дип, кем миңа килгән иде соң? Зарланылгандыр инде, Алексей Васильевич. Булгандыр. Хәзер диңгезгә чыгасым килә. Без бит өйдә чакта диңгезне сагынабыз. Диңгезгә чыккач өйне. Жора хәзер мискин генә булып сөйләшә иде. Якын тирәдәге диңгезчеләр көлешеп алдылар. Жора Бальменко күбрәк коры җирне, биштә утыруны сагына. Алар урыннарыннан торып, политбүлек начальнигы янына килә башладылар. Әкренләп сораулар да барлыкка килде, бераздан кызу әңгәмә бәйләнеп китте. Бүгенге көндә 600ләп резерв туплаган диләр, дөресме? Диде Одессага килгән көнне очраган күксел курткалы егет. Бу җинаять эш. Без аның сәбәбен Курененкодан күрәбез. Резервның үсүенә Курененко гаепле түгел. Беренче кварталда без 3 яңа пароход алырга тиеш идек. Алдык. Икенче, өченче кварталлардагы 8 дәнә яңа пароходның берсе дә алынмады. НАТО вәкилләре Франциядә, Голландиядә, Италиядә төзелгән судноларны стратегик корал категориясына кертеп, вето салганнар. Шунлыктан 3 квартал эчендә 12 пароход алынмыйча калды. Кадрлар бүлеге шуларга билгеләнәсе диңгезчеләрне җыеп өлгергән иде. Санап карагыз. 45 кешедән дә 12 пароходка 500гә якын кеше. Пароходлары булмагач, җыйган кешеләрне өметләндереп тотмаска кирәк иде аны, диде күксел курка кигән егет. Диңгезченең эшсез ятуыннан ни файда? Әгәр быел аласы 12 пароходны ел азагына кадәр кайтарырга ниятләмәгән булсак, бу фикер дөрес булыр иде. Аларның тоннажлары 6нчы 5 еллык планга кертелеп, дәүләт законына әйләнгән. Шунлыктан пароходлар ничек тә алынырга тиеш. Суда импорт вәкилләре шул проблеманы хәл итү өстендә көн-төн эшлиләр. Нәтиҗәдә пароходларның бер өлеше өстәмә рәвештә үзебезнең верфләрдә төзеләчәк. Калганнарын Польша, Демократик Германия, Югославия, Финляндия бирәчәк. Ул пароходларга бүгенге резерв җитмәячәк әле. Шул чакта инде без Курененконы нигә резерв әзерләмәдең? Яңа карапларга билгеләсе кешеләрен кайда дип җилтерәтәчәкбез. Монысы аңлашылды, Алексей Васильевич.
Империализм политикасы арқасында резервта отырабыз екен, деді Игорь Матвеев. Әлі тағын бір сұрау бар. Не үшін біз Тулай тұрақның идәнінде йоклыйбыз? Биндюжниклар заманы өтті бит инде. Безнең турыда кем кайгыртырга тиеш? Профсоюз председателе докладын бик шома сөйләде. Тикшерәбез дә, контрольда тотабыз. Торак ягын кем тикшерә икән? Контроль булганда дуңгызчыларча идәндә аунау мөмкинмени? Матуска үзен төрле яктан урап алган диңгезчеләрне карап чыкты. Кунарга урыннары булмаган резервниклар бармы монда? Бар. Дистәдән артык диңгезче урыннарыннан кузгалып начальник янына килделәр. Урыннары булмаган резервниклар иртәгедән кадрлар бүлегеннән направление алып, Петродворец пароходына урнашырга тиешләр. Пароходчылык начальниге Петродворецның каютыларын вакытлыча Тулай торакка әйләндергә приказ бирде. Ул пароходны заводтан 5-нче причалга күчерделәр. Арагызда диңгезчеләр өчен Аркадиядә салына башлаган йортны күргән кеше бардыр, бәлки. Анда 2 кешелек иркен бүлмәләр, һәр номерда душ, санблок булачак. Этаж сайын салон, спортзалы үзендә, ашханәсе, китапханәсе бар. Аңа тотыласы фондны резервта торучыларга түләргә мәҗбүр ителмәсә, торак комплексы күптән салынып беткән була иде. Политбүлек начальниге елмаеп куйды. Социализмда эшләмәгән ашамый дигән лозунг белән яшибез. Ә диңгезчеләрнең резервта утыручылары да тук булырга тиеш. Шунлыктан торак төзү өчен тотасы акчаны резервта торучыларга түләргә туры килә. Политбүлек начальниге тагын берничә сорауга җавап бирде. Үзе дә сораштырды. Пароходчылыктагы яңалыклар турында сөйләде. Әңгәмә төн уртасына кадәр диярлек барды. Тулай торакка кайткач, мин тагын бер мәртәбә очрашу хатирәләрен күз алдымнан үткәрдем. Политбүлек начальнигының шушы катлаулы мәсьәләне гади итеп аңлатуы миңа ошый иде. Аның диңгезчеләр психологиясын аңлавы да сокланырлык иде. Өстәл янында утырып сөйләшкәндә биргән сораулар җавапсыз калачагын ул тиз аңлады. Безнең яңа төшеп аралашкач, сөйләшү үзеннән-үзе җайланып китте. Диңгезчеләр дә үзләренең сорауларына җавап алып, күпмедер канәгатьләнеп калды. Дөрес, шушы көннән соң да резерв тоту турындагы төрле шомлы, имеш-мимеш фикерләр юкка чыкмады. Җитәкчелек турындагы начар хәбәрләр дә әледән-әле ишетелгәләп торды. Вәгъдәне үтәми генә тынычландыра белүләре, күрәсең, аларның үзенә күрә бер эш итү ысулы иде. Икенче бүлек. Акча түлисе көнне эштән иртәләк җибәрделәр. Сергей чиратка керү өчен туры кассага китте. Без Игорь белән Тулай торакка кайтып юындык, өстебезне алыштырдык. Соңгы көннәрдә Жора Тулай торакта кунмый башлаган иде. Комендант кайтмый башлагач, бүлмәбез тынычланып китте, дидем мин Игорьгә. Хәзер туйганчы сөйләшергә була. Ул барында гел аның сөйләгәнен генә тыңлап утырырга туры килә иде. Ул чыннан да шулай тәҗрибәле диңгезчеме? Диңгездә йөзмәгән кешеләр алдында тәҗрибәле. Ул бит күбрәк кешедән ишеткәнне сөйли. Очрашуда әйттеләр бит. Жора күп вакыт резервта чуалып йөри. Касса алдына кеше күп җыелган иде. 1 сәгатьтән артык көткәннән соң без акча алдык. Кесәмә акча керсә, җаным кыбырсый башлый, диде Игорь. Дөньяда булган бар нәрсәне бер юлы сатып аласым килә. Акчамны тотып бетергәнче тынычлана алмыйм. Мин акча юк чакта тыңсызланам. Кесәм буш булу мине нигәдер кимсетә. Акча таба белү үзе бер егетлек, диде Сергей. Әйдәгез ресторанга кирип чыгабыз. Күптәннән юньле аш ашаган юк. Киттекме, егетләр? Игорь безне култыклап, диңгез буе бульварына таба алып китте. Анда кергәнче генә юньле аш ашыйсым килә дигән булып хәйләлисең. Кергәч ашавы онытыла, диде Сергей. Минем быел җимеш ашаганым юк.
Привозга барып, җиләк-җимеш алып кайтыйк әле. Бу юлы акчамны киләсе получкага кадәр җиткерәсем килә. Син, Сергей, саран хатыннар шикелле кыланасың. Әллә акча җыеп йорт алырга уйладыңмы? Диде Игорь. Шул привоз турында ничәмә мәртәбә ишеттем, үземнең әле аны барып күргәнем юк, дидем мин Сергейнең тәкъдименә кушылып. Базар ябылыр алдыннан әйбернең хакы төшә. Барсак хәзер китәргә кирәк, диде Сергей. Сез, егетләр, мине авантюрага өндисез, диде Игорь. Ашамлык та шуның мәшәкате турында уйладыгызмы соң? Сатып алган нәрсәне күтәреп йөрү генә дә мең мәшәкать. Алып кайткач, савыт-саба табып юарга кирәк. Ресторанга кирдең, мәшәкатьсез нисез ашап чыктың. Ярый инде, икегез дә теләгәч, мин каршы килә алмыйм. Ул мәшәкатьләрне үз өстемә алам, диде Сергей. Киттекме? Вокзал яныннан ук привозның балык сата торган урыны күзгә ташланды. Тротуарга тезеп куйган кәрзиннәрдә яңа тоткан балыклар ялтырап ята. Тоныкланмасын өчен сатучы хатыннар балыкларына су сибеп торалар. Скумбрия! Диңгездән яңа чыккан симез, тәмле скумбрия! Ирләрегезгә алыгыз, гражданкалар! Шушы скумбрияны иренгә пешереп ашатсаң, ул сине тагын да ныграк сөячәк. Диңгездән яңа чыккан симез, тәмле скумбрия! Гражданка, алмыйсыңмыни? Шушы привозга килсәм, тарихтан нәп чырын искә төшерәм, диде Игорь. Сата беләләр шайтаннар. Ничек мактыйлар? Балык рәтеннән соң кышкырт сата торган прилавкалар башланды. Канатлары бәйләнгән тавыклар, куркудан миңрәүләнеп, мәш килеп йөргән кешеләргә күзләрен яртылаш ачып карап яталар иде. Бизәкле эшләпә кигән чибәр бер хатын тавыкның койрык астына өреп, аның симезлеген тикшерде. Бу көзге чебеш күпме тора? Каярәсең? Син менә монда өр. Тавык хуҗасы кызып китте. Чебеш дигән була. Ат хәтле тавыкны чебеш дип мәсхәрәли. Базар гыш килеп кайнап тора. Җылы якка очар алдыннан сыерчыклар көтүе шулай. Хуҗага товары кыйммәтле, бәясе арзан күренә. Сатып алучыга киресенчә, аласы бер кичкенә, түләнәсе акча зур тыела. Сатучы белән алучының урыннарын алыштырып куйсаң, сатулашу ничек барыр иде икән? Яңравыклы сүз эч бушаганчы әрләшү, көлү тавышлары базар өстендә туктаусыз яңгырап тора. Монда әвәрә килеп йөрүчеләрнең күбесе сату алудан бигрәк булай тамаша карарга килгәннәр. Гәрәбә төсенә кергән виноградын прилавкага өйгәч, төреккә охшаш молдаван кырпу бүреген салып куйнына тыкты да капчыгыннан кепкасын алып киде. Сергей, күрдеңме? Ул нигә алай эшләде? Кепка кисәм, тизрәк сатып бетерермен дип уйлый торгандыр инде, диде Сергей. Игорь молдаванның баш киеме алыштыруын башкача аңлатты. Юк, ул кырпу бүрек киеп сатсам, молдаван икәнлегемне белерләр дә җимешемне алмаслар дип курка. Шибәр егет, помидорга күз сал әле, сигән кызың да сиңа булай елмаеп карамый торгандыр. Помидор сатучы хатын прилавка яныннан узучыларны үгетли иде. Унишенче бүлек. Километрдан артыкка сузылган такта прилавкаларда помидор, йөзем җимеше, кыяр кавын, алма, шәмәхә тамчыга охшаш әллә нинди миңа таныш булмаган ят җимешләр тау-тау иелеп яталар. Белмим нилектәндер, ул елларны яшелчә җимеш Одесса базарында гаҗәп арзан иде. Базар ябылыр алдыннан сатылып бетмичә калган җимешләр тагын да арзанлана төште.
Хуҗалар җимешләрен никадәр кыйммәт сатырга тырышсалар да, сатылмыйча калудан куркып, арзангарак та бирәләр иде. Без бу кагыйдәне тиз аңлап алдык. Базар ябыла башлаганчы, сатучылар белән сатып алучылар арасындагы әңгәмәне тыңлап, кино караган шикелле күзәтеп йөрдек тә, җиңнәренә кызыл бәйләгән кешеләр товарларны җыярга өнди башлау белән ятмәгә яшелчә җимеш тутырга тотындык. Сатулашу урынына шаян сүзләр әйтеп, сатучының күңелен йомшартабыз. Арабызда уңай мөнәсәбәт барлыкка килү белән товарның хакы төшә. Әйбәт мөнәсәбәттә акча икән ул. Бу көнне без шуны аңладык. «Көтеп торыгыз, мин хәзер такси алып киләм», диде Игорь базардан чыкканда. «Троллейбуска ни булган?» дидем мин. «Тулай торакның янына ук китереп куяйш. Таксига акча туздырып торасы да юк». «Таксига утырып йөрмәсәм, үземнең диңгезче икәнлегемне оныта башлыйм», диде Игорь. «Таксига түлисе акчага театрга билет алырбыз». Игорь минем тәкъдимне кире какмады. Без троллейбуска утырып, Тулай торакка кайтып киттек. Дусларым җимешләрне юып калдылар. Мин икмәк кибетенә барып, кайнар шишаралар сатып алдым. Игорь җимешне кайнар булка белән ашарга тотынды. «Патшалар ашы, Сергей. Ашап кара әле. Син бит виноград үсә торган җирдә яшәмәгәнсең, моның серен каян беләсең?» диде Игорь. «Фирма сере», дидем мин елмаеп. Йөзем җимешенең кайнар шишара белән ашалуын мин Рабленың «Гаргантюа һәм Пантагрюэль» дигән китабыннан укып белгән. Игорь урыныннан торып эшен сыпырып карады. «Артыграк та тудырдык булса кирәк. Бераз селеккәләп басылдырасы иде. Әллә танцыга барып кайтабызмы?» «Мин кая барырга да риза», диде Сергей. «Тамак туйгач, күңел ачасы килә». «Танцыга да барырга була». «Опера театрына баруга сез ничек карыйсыз?» дидем мин. Игорьнең чырае сытылды. «Опера? Син шаярып әйтмәгәнсеңдер бит. Ул опера дигән нәрсәне аңламыйм мин. Анда нигәдер җырлап сөйләшәләр. Әллә ничек ясалма чыга. Бер кызны әллә ничә мәртәбә опера карарга алып бардым. Барам да, теге музыка белгечләренә охшатып, күземне йомып утырам. Күземне ачып җибәргәндә опера беткән була». «Операны карамыйлар, тыңлыйлар», диде Сергей. «Ул кыз сиңа бу турыда әйтмәдеме?» «Данлыклы опера театры янында яшәп, аның программасы белән танышмау әллә ничегрәк була бит инде», дидем мин. «Минем анда барасым килми», диде Игорь. Сергей аңа кушылды. Минем алардан айрыласым килмәде. Без тиз генә чалбар күлмәкләрне үтүкләп кидек тә Шевченко паркына танцага киттек. Дүртенче бүлек. Мин теркәлергә кергәндә, инспектор диңгезчеләр формасы кигән кеше белән сөйләшеп утыра иде. Җиңенә теккән тасмаларны санагач, бу кешенең капитан икәнлеген чамалап алдым. Кеше сөйләшкәндә бүлмә уртасында басып тору ничектер уңайсыз иде. Берничә мәртәбә тамак кырып караганнан соң стена буендагы урындыкка барып утырдым. Радиограмманы мин дүшәмбедә бирдем. 4 көн эчендә 2 матрос әзерләп була торгандыр бит. Капитан канәгатьсезлеген сиздермәскә тырышып, юри басынкы тавыш белән сөйләшә иде. «Эш анда түгел, Василий Степанович. Матрослар бар, эш башкада. Сезнең партоешманы ныгыту өчен партиялы кеше җибәрү турында сөйләшенгән иде. Оешмагызда бер генә рядовой коммунист юк. Оешма чыгарган карарда эшчеләр сыйныфының тавышы булырга тиеш. Аңлашыламы?» Капитан сәгатенә карап алды. «Диңгезгә чыгарга 2 сәгать вакыт калды. Алай булгач, андай боерык биргән кешегә әйтегез. Бәлки ул үзе килеп, Швартов бауларын сөйрәргә булышыр. Көзгә штормнар башлануга да күп калмады. Диңгез инспекциясына рапорт язып илтсәм, пароходны диңгезгә чыгармаячаклар». «Шул штат белән эшләргә тырышыгыз инде, Василий Степанович. Киләсе кайтуыгызга мин обязательно әзерләп куярмын», диде инспектор юхаланып. «Узган китүдә 4 ай ярым Одессага кирелмәде. Тагын шулай йөзсәк, яңа елга кадәр матроссыз эшләргә туры киләчәк.
Мондый әңгәмә вакытында сүзгә катнашырга ярамаганлыкны белә идем, шулай да түзмәдем. Рөхсәт итсәгез, мин барыр идем, иптәш инспектор. Резервта утыруыма киләсе дүшәмбедә ай тула, дидем. Капитанның карашы минем битемә төште дә тиз генә шуышып узды. Никадәр тырышып капитанның күзләренә карап торсам да, аның миңа нинди бәя биргәнлеген чамалый алмадым. Миңа ни, риза булсагыз, мин Рахманкуловны билгели алам. Бары тик политбүлектән рөхсәт алырга кирәк. Аннан рөхсәт алмыйча партиясыз кешене җибәрә алмыйм мин. Зеленовский телефон трубкасын алып номер җыйды. Зеленовский сәламли сезне, иптәш Горюнов. Иван Михайлович. Чолман пароходына матрос итеп бер комсомолецны җибәрергә ярыймы? Әйе, резервта. Стажымы? Стажы? Зеленовский өстәл тартмасыннан минем карточканы алып укып чыкты. Стажсыз, диңгезгә беренче мәртәбә чыгу, офицер, авиацияда хезмәт иткән, тәмамланмаган югары белем, читтән торып, диңгез училищесында укый. Әйе, так, булай ничего күренә? Булды, алай булгач, булды. Добро, есть. Шулай эшләрмен, Иван Михайлович. Инспектор телефон трубкасын куйгач, зур эш башкарган кешегә охшарга тырышып, җиңге белән маңгаен сыпырып алды. Сез, Василий Степанович, тавыш куптарып йөрмәгез. Булды. Мин сезгә менә дигән матрос бирдем. Политбүлектән комсорг итеп сайларлык булсын диделәр. Мин нәкъ шундыйны таптым. Капитан инспекторның сүзләренә әһәмият бирмәде. Ул мине кабат тикшерергә кереште. Син, лачын, диңгез тозын татып караганың бармысың? Нишләптер кыяфәтеңдә диңгезчелек юк шикелле. Инспектор ярдәмгә ашыкты. Булды, Василий Степанович. Мин сезне канәгатьләндердем. Эшли башлагач, шушы егетне билгеләгән өчен миңа рәхмәт әйтерсез әле. Почти югары белемле офицер, заочник. Үзе карап кына торырлык. Армиядә тәрбияләнгән, тәртип бозмас. Булды. Инспекторның сүзләре эшемне ачыттырып җибәрде. Аның сөйләшүе сатласы атын мактаган маклерны хәтерләтә иде. Туктагыз әле, диде капитан, инспекторга таба борылып. Минем ризалыкны сорау кирәк түгел иде микән? Уставта команданы капитан лично үзе сайлап җыя, дип әйтелгән бит. Матрослыкка читтән торып укуда офицер булуда кирәк түгел. Миңа штурвал тута, палуба юа белгән гади генә бер диңгезче кирәк. Егетнең хәтерен калдырасым килми, шулай да кисәтеп куям. Чайкала башлау белән сузылып ятса, мин аны сезгә кире озатам. Теләмәсәгез алмагыз, Василий Степанович, политбүлек билгеләргә кушты. Алай булгач, политбүлек каршында үзегез җавап бирерсез. Инспектор өстәлдәге кагазларны актарырга кереште. Без җавап бирергә өйрәнгән кешеләр. Әле узган айны гына сез таккан эчкече кочегар траптан ягылып кулын сындыргач, профсоюз каршында җавап бирдем. Ярый, пока. Капитан фуражкасын киде. Горур атлап ишектән чыгып китте. Инспектор бу кеше кире әйләнеп кермәсме дигәндәй, бер тын ишеккә карап торды да мине тиргәргә тотынды. Үз кулагың белән ишеттең, Рахманкулов. Мин сине закон бозып кына тагалдым. Сезнең шикелле экзотика эзләп йөрүче романтикларны яратмыйлар монда. Юк ул романтика. Бер капитанның да коры җир кешесе белән диңгезгә чыгасы килми. Айга якын резервта утырдым дисең, монда 5 ай утырган матрослар бар. Инспектор пароходка билгеләнү приказын сузды. Начальникка кереп кул куйдырткач, секретардан мөһер бастыр. Беренче күчермә миндә кала, калганнарын пароходка баргач бирерсең. Приказ кагазына Рахманкулов Абдрахман Чолман пароходына 2 класслы матрос итеп билгеләнә дип язылган иде. Бүлек начальнигы кул кую белән юридик яктан мин диңгезчегә әйләндем. Ләкин шын диңгезче булу өчен бик күп эшлисе, күп сынаулар узасы бар иде әле. Пароходка эләккәнче нинди авырлыклар аша үтәчәгемне белгән булсам, мин бәлки соңгы сынавымны тапшырып, туры авылыма кайтып киткән булыр идем. Кем белгән, бәлки киресенчәдер. Порт краны пароход трюмыннан таш күмер бушата. Кран трюм төбенә төшеп бәрелгән чакларда пароход калтыранып китә. Грейферның күмер иеменә таба узып киткәнен көтеп тордым да, бушатыла торган трюм яныннан узып, трапка мендем. Трап саклаучы матрос палубада швартов бауларын ныгытып йөри иде. Мине беркем дә туктатмады,
Нинди эш белән килүемне сораучы булмады. Бераз көтеп торганнан соң коридорга кердем. Каршы яктан япь-яшь диңгезче малай килә иде. Якынлашкач туктатып сорадым. Мине шушы пароходка билгеләделәр. Кадрлар бүлеге биргән кагазны кемгә тапшырырга? Кем булып эшлисең? Матрослыкка билгеләделәр. Матрослар приказны чифка тапшыралар. Тартырга бармы? Юк, мин тартмыйм. Кара әле, кореш, әллә кызлар да яратмыйсыңмы? Яратмыйм. Алайса монда ялгыш эләккәнсең. Тартмый торган, кызлар белән йөрми торган егетләрне һәр соңга. Текстиль комбинатына озаталар. Анда гел яшь кызлар гына. Егетнең шаярып сөйләве үзенә ошады булса кирәк. Ул рәхәтләнеп көлде. Ул Чиф исемле кешене ничек табаргасың? Дип сорадым мин. Чиф исемле кешенең фамилиясе Бригас, аның каютасы Спардыкта. Егет коридордагы тимер ишекне ачып эчкә керде. Ачык ишектән машина гөжләгән тавыш ишетелеп калды. Бераз аптырап торганнан соң коридор буйлап алга таба киттем. Әле яңа ишеткән ике ят сүз мине тыңгысызлый иде. Мин үземне таныш булмаган телдә сөйләшүчеләр арасына эләккән кеше шикелле сизә башладым. Спардыкта яши торган ул Чиф дигәннәре әллә нинди гаҗәп кеше булып күз алдыма килә иде. Урап йөртә торгач, коридор кире таныш ишек янына китереп чыгарды. Мин Спардыкны табудан өметемне өзеп, ишек яңагына сөялдем. Кран эшләүдән туктады. Пароходта тынлык урнашты. Шушы тынлык аша кайдандыр пышкырып пар чыккан тавыш ишетелеп китә. Стена аша кычкырып сөйләшкән авазлар яңгырап куя. Сөйләшүчеләрнең үзләре күренми. Ят урын, күнегелмәгән мөхит күңелгә шом салды. Аяк тавышы ишетелү белән тизрәк тышкы якка чыктым. Траптан күтәрелеп килүче егет мине күреп алды. Эй, кореш, нишләп йөрисең монда? Шушы пароходта эшләргә килдем. Нинди эшкә? Матрослыкка түгелдер бит? Әйе, матрослыкка. Кореш, нигә моңа кадәр әйтми тордың? Мин сине кичәдән бирле көтәм. Әйдә, өлкән штурманга приказыңны тапшыр да, мине борынга вахтага бас. Матросның беләгенә бәйләгән кызыл чүпрәккә карап, аның вахтада икәнлеген аңладым. Армияда дежур торган кешегә нәкъ шушындый киң кызыл тасма тагалар иде. Матрос шатлана иде. Ул сөйләвен дәвам итте. Бик вакытлы килдең, дус кеше. Урыныма кеше җибәрмәсәләр, чемоданымны күтәреп, рөхсәтсез китү чигенә җиткән идем. Без коридор ишендәге траптан өскә күтәрелдек тә, сулга борылып, ачык ишек янына килеп туктадык. Матрос муенын сузып кают эченә карады. Карл Янович, миңа алмаш килде. Сез миңа зинһар расчет әзерләгез. Карл Янович каюта түрендәге өстәл янында кагаз актарып утыра иде. Мине күргәч, кагазларын җиздән ясаган кара савыты белән бастырып куйды да матроска әйтте. Вахтадан алышынгач хәл итәрбез. Бу егетне сезгә алмашка килгән дип юкка өметләнмәгез. Штат буенча безгә 2 матрос җитми. Чиф, сез минем хәлне беләсез, зинһар җибәрегез инде. Өлкән штурман матрос белән сөйләшүнең тәмамланганын белгертеп, миңа стена буендагы кәнәфигә күрсәтте. Утырыгыз, хәзер эшемне бетерәм. Кагазларын укып чыккач, ул телефон трубкасын алып кемгәдер шалтыратты. Василий Степанович, теге сез әйткән кадр килде, сөйләшәсезме? Әйе, мин аңа бер нәрсә дә әйтмәдем әле. Капитанның каютасы без утырган җиргә якын иде булса кирәк. Капитан әйткән сүзләр миңа коридор аша ишетелеп торды. Өлкән штурман трубкасын куюга капитан килеп тә керде. Килдең булачын. Пароход шадымы соң? Бик шады, дидем мин ашыгып. Мин шушындый зур океан пароходында эшләү турында күптән хыяллана идем. Өлкән штурман капитанга карап күз кысты. Рахманкулов, океан пароходында эшләргә килгән. Пароходның Гданскидагы верфтан чыккач, Кара диңгезгә килгәндә бердән-бер мәртәбә генә океан белән очрашканын әйтсәк, егетнең күңеле сүрелмәсме икән, а? Иптәш Рахманкулов, син бер генә минутка коридорга чыгып тор әле, яме? Бишенче бүлек.
Минем артымнан ишек ипләп кенә ябылды. Зарыктыргыч көтү минутлары йөрәк аша үткәрелгән озын җеп шикелле сузылдылар. Менә тамам урнашып җиттем инде дип торганда, тагын ниндидер киңәшү, хәл итү бара. Нишләтергә уйлыйлар? Ниһаять, күк капусы дәрәҗәсендәге ак ишек ачылып китте. Керегез, Рахманкулов, утырыгыз. Бала чакта әбием сөйләгән Мөнкир белән Нәнкир менә шушындый була торганнардыр инде. Сез бит моңа кадәр матрос булып эшләмәгәнсез, әйеме? Диде сөаль алучыларның беренчесе. Мин аның сүзен раслап баш кактым. Тәҗрибәсез килеш, пароход белән танышмыйча, матрос булып эшләү бик җаваплы ул, иптәш Рахманкулов. Риза булсагыз, дневальныйлыкка билгели алабыз. Көчләп түгел, үзегез теләсәгез генә, диде икенче сөальче. Дневальный сүзе миңа таныш иде. Хәрби хезмәттә дежур торучыны дневальный дип атыйлар. Әйтелүгә караганда, пароходтагы дневальныйның вазифасы башкачарак иде булса кирәк. Диңгез эшен белмәгәнлегемне күрсәтмәс өчен, дневальныйның нинди эш башкаруы турында сорамаска булдым. Минем дневальный булып та эшләгәнем юк иде. Шуңа карамастан алар, булдыра алуымнан шикләнмичә, ул эшне миңа тапшырмакчы булалар. Бу вазифаның матрослыктан түбән икәнлеген чамалап алдым. Өлкән штурманның тәкъдименә риза булмыйча, матрослыкны дауларга хакым барлыгын аңласам да сорадым. Мине матрос итеп җибәрделәр бит. Башка эшкә билгеләү дөрес булырмы соң? Белмим шул. Синең булдыра алуыңа ышанып, кулыңа штурвал тоттыру дөрес булырмы икән? Йөзүчелекне мин гальюн тазартучы булып эшләүдән башлаган идем. Эшли торгач, менә капитанлыкка күтәрелдем. Кулыннан эш килгән тырыш егет гомер буе дневальныйлыкта тормый. Әйдә, чиф, буриза, приказ яз. Чыгып китәр алдыннан капитан өстәде. Аврал белдерергә вакыт. Йөк документларына кул куйгач кузгалабыз. Аңлатып торырга вакыт калмады. Койкагыз 4 урынлы кубрикта. Нәрсә эшләргә кирәклеген дневальный егет Ставбуненко сөйләр. Ашхана җиһазларын барлап алып, акт төзегәч миңа әйтерсез. Өлкән штурман фуражкасын киде дә коридорга чыгып китте. Мин кая барырга белмичә туктап калдым. Барсуков, трапны җый. Минем янымнан ашыгып капитан үтеп китте. Якында шыгырдап ишек ачылып ябылды. Кемдер миңа эндәште. Нишләп йөрисең монда? Студиозус. Артыма борылып карасам, шатлыгымнан кычкырып җибәрдем. Феликс, син мондамыни? Кайчан килдең? Син Мәскәүдә калган идең бит. Ничек ычкындың? Шушында эшлисеңме? Як, монда эшләмим. Шушы судны белән бер сериядагы пароходта эшлим. Монда үземнең коллегам, 3нче штурман янына килгән идем. Мине шушы пароходка дневальный итеп билгеләделәр, дидем мин шатланып. Дневальный итеп? Дневальныйның нинди эш башкарганын беләсеңме соң? Феликс сәер итеп елмайды. Белеп өлгермәдем әле. Берәр төрле дежур тору булса кирәк. Дневальный, достым, табак савыт юып, матросларга аш берип тора. Көн сайын иртән комсоставның каютысын җыештыра. Кстати, минем каютымны да дневальный җыештыра. Безнең пароходта ул эшне бер яшь кыз башкара. Билгеләүгә үзең риза булдыңмы? Үзем? Риза булмаска кирәк иде. Ни әйтсәң дә, син запастагы офицер, университетта укыган кеше. Өстәвенә бу пароходка штрафныйга заткан шикелле гаебе чыккан диңгезчеләрне генә билгелиләр. Шылман безнең пароход белән бер линияда, күмер, руда ташый. Эш авыр, акча төшми. Син ялгышкансың, дус кеше. Феликсның һәр сүзе ыргыткан таш шикелле минем пыяла хыялга бәреп тора иде. Таш дигән сайын хыял ватыла. Мәскәүдә чакта йөзү эшен башкачарак тасвирлаган идең. Нигә хурлыйсың? Үзең нигә штрафнойга кирдең? Минем башка мөмкинлегем юк иде. Укырга китәр алдыннан мин характеристикамны бераз бозган идем. Эшкә алганда кисәттеләр. Күмер руда линиясендә эшләп, характеристикаңны төзәтә алсаң гына оформлять итәбез. Башкача чит илгә йөри торган пароходка эләгермен дип өметләнмә, диделәр. Ярый, мин ашыгам. Очрашкач иркенләп сөйләшербез әле. Феликс күтәрелә башлаган траптан йөгереп төшеп китте. Мин сукыр кеше шикелле кая барырга белмичә кармаланып йөри торгач, койрык өлешендәге 4 урынлы кубрикны эзләп таптым.
Каютада шигәләрен бала яны баскан үсмер малай эшкә кия торган чалбарына сәдәф тагып утыра иде. Мин ишектән керүгә, ул энәсендәге җебен тешләп өзде дә ашыгып киенә башлады. Ставбуненко дигән кешенең кайда икәнлеген белмисезме? Ставбуненко мин? Син авралга чакырга килдеңмени? Хәзер чыгам, чалбарымның сәдәфе өзелде. Малайның тавышы да алышынып бетмәгән иде әле. Югарырак нотаны алганда аның сүзләре яшь әтәчнеке шикелле шәрелдәп чыга иде. Мине сезнең урыныгызга билгеләделәр, дидем мин. Бу егетнең яңа парта арасыннан чыгып, әле күптән түгел генә эшли башлаганлыгын сизгәч, дневальный вазифасының ниндирәк икәнлеге минем өчен ныгырак ачыкланды. Мин ашыгам, авралдан соң сөйләшербез. Егет кабаланып ишеккә ташланды. Мин дә палубага чыктым. Вахтада торучы матрос трапны күтәреп бетергән иде. Трап палубага тигезләнгәч, матрос аны бау белән пароходның бортына беркетеп бәйләде дә, йөгереп өскә палубага менеп китте. Башка матрослар трюм капкачларын су кермәслек итеп ныгытып яптылар. Йөк күтәрү укларын урыннарына беркеттеләр. Шуннан соң алар ике төркемгә бүленеп, пароходның борынына һәм койрыгына таба юнәлделәр. Алар киткәч, бер өлкәнрәк кеше матрослар башкарган эшне тикшереп үтте. Эшнең җиренә җиткерелеп эшләнүенә ышангач, ул эре-эре атлап, якорь күтәрә торган чыгыр ягына барып басты. Юлга чыгар алдыннан әти мәрхүм арба көпчәкләрен, күчәрне, тимер кендекне, ат дирбиясен шушылай диккать белән җентекләп тикшереп чыгар иде. Без күккә менер алдыннан Рәдиф Агишев та самолетның һәр детален нәкъ шушы өлкән диңгезче шикелле итеп карый иде. Димәк, диңгез эшендә дә җаваплылык беренче урында. Капитан күперчекнең сул як канатына чыгып, пароходны тотып торучы бауларга күз салды. Читтәрәк тукталган буксирга якын килергә боерык бирде. Өлкән штурман рубка ишегеннән башын тыгып, капитанга нәрсәдер әйтте. Капитан команда бирде. «Отдать кормовые!» Команда мачтадагы репродуктордан чәчрәп чыгып тирә-якка таралды. Шушы команданы көтеп торучы швартовщиклар Швартов бауларының элмәкләрен пирстагы пушкалардан ычкындыра башладылар. Матрослар аларны палубага сөйрәп алып җыярга тотындылар. Озын турбалы шикәтсез буксир безнең пароходтан биргән арканны эләктереп алды да, көчәнеп, койрыкны акваторияга таба сөйрәргә тотынды. Пароход авыр йөк тарткан ат шикелле көчәнә, калтырана, турбадан ургылып кара төтен чыга. Дебер шатыр килеп, чыгыр эшли башлады. Якорь чылбыры бөгелә сыгыла, зыңгылдап палубага шуышып менә дә чылбыр тартмасына чума. Ниһаять, ләмгә баткан зур ике тырнаклы якорь өскә күтәрелде. Акваторияга чыккач, пароход ашыкмыйча гына маяк ягына борылды да, әкрен генә ачык диңгезгә таба бара башлады. Маяк пароход яныннан узды. Маяктан куелган яктылык палубаны ялап китте. Порттан чыктык. Пароход курска ятты. «Полный ход! Якоря по походному! Конец аврала!» Команда тышкы рейдта йоклап ятучы зур океан корабларын йокыдан уятты. Аларның мостикларында вахтада торучы диңгезчеләр безгә бинокль төзәделәр. Башта шул пароходлар күздән югалды. Порт краннары һаман ерагая, һаман бәләкәйләнә торгач, офык артында калдылар. Шәһәр корылмалары арасында яшел атау булып күренгән бакчалар тоныкланып юкка чыкты. Яр сызыгы офык эченә кереп эргәч, узата чыккан акчарлаклар безне калдырып, җир ягына таба очып киттеләр. Мин шлюпка палубасына менеп, корылма ышыгындагы ком тартмасына барып утырдым. Әйләнәдә су, кояш һәм зәңгәр күк. Тирә-якта бер генә җан иясе, бер генә нокта эзе дә күренми. Үткән гомер, узган вакыйгалар офык артында калган җир шикелле югалдылар. Хәзер алар турында уйлау ямансулык кына уята иде. Кинәт авылымны, туганнарымны сагыну йөрәгемне ачыттырып алды. Төп хыялым озак еллар туган авылыма якынаю иде. Мин аннан кабат ераклашам. Нинди көч куа мине туган авылымнан? Нигә куа? Дневальный. Безнең штатта Чайлд Гарольд юк. Кичкә аш вакыты, давай обслуживай. Каршымда капитан басып тора иде. Кара, не подкачай.
Әлеге һәм башка аудиокитапларны Tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2019 ел.